Галимжан Ибрахимов. Татар хатыны ниләр күрми. Алсу Каюмова укый. Беренче бүлек. Бер атна эчендә кызга 2 яучы килде. Беренчесен Нурый карт ошатмады. Җиңел бер сылтау белән кире кайтарды. Бик мәшәкатьле чагым диде. Менә хәзер өй кузгатырга торам. Җир урман алдым. Быел туй ясаулар турында уйларга чамабыз килмәстер диде. Икенчесе бик ярдан. Шибай кантуннан иде. Бусы күңеленә бик ятты. Каршы әйтергә сүз тапмады. Моны баш кыдадан да яшерә алмады. Үзең дә зур, сине җибәргән кеше дә зур. Аптырабрак калдым. Быел андый өлкән эшләргә кул сала алмабыздыр дигән идек. Җиңел генә кире сугарга көчем җитми. Хәзергә өзеп әйтә алмыйм. Анасы белән сөйләшик. Кардәш руга да киңәш итим диде. Үзе тел төбеннән кызын бирергә теләвен бик аңлатты. Ләкин һич кем белән киңәшмәде. 2 тәүлек буена уйланды да, 3нче көнгә чыккач, иртәнге чәйдән соң хатыны Фәтхиягә әйтте. Анасы диде. Кыдалар акча белән килерләр, аш-су әзерләргә кирәк диде. Ананың йөрәге урыныннан кузгалды. Тезләре калтырый башлады. Кыты очып, иренең күзләренә карады. Куркып сорады. Бу нинди сүз? Нинди кыдалар ул? Нурый бер сүз белән бетерде. Гөлбануны бирәбез. Зур җиргә катнашабыз. Бер үк әдәм алдында оятка калырлык булмасын. Аш-суыңны карап әзерлә. Картның йортында башланган әзерлекләр белән бергә Гөлбануның бирелү хәбәре тиз арада күршеләргә иреште. Аннан чыгып, өйдән өйгә, урамнан урамга китте. Кичкә каршы бөтен кара юрганы әйләнеп, зурайып, гайбәтләр дә кушылып, кызның үзенә дә килеп җитте. Моңардан аның эченә ут кабынган кебек булды. Кая басканын, ни эшләвен онытты. Бер өйгә керде. Анда үзенә урын тапмыйча, яңадан тышка чыкты. Шулай үзен кая куярга белми әйләнгәләгәндә, су беткәне күзенә чалынды. Бу яхшы сылтау иде. Әнкәсеннән сорап, тиз-тиз киенде, ясанды, битләренә кершән якты, иннек сөртте. Күзенә бик аз гына сөрмә тартты да, калын шәлен ябынып, көянтә чиләген күтәреп, күрше җиңгәсе Мәфтухага керде. Җиңгәсенең үз эше башыннан ашкан иде. Хәзер генә суның кирәге дә юк иде. Шулай да кире кайтара алмады. Бер карау белән кызның күзендәге, дерелдәгән тавышындагы куркуны сизде. Хәзер җаным дип ашыгыч аягына киез ката, өстенә сырган бишмәт киде дә, әле бызлары эреп тә бетмәгән чиләгенең суларын чапчакка бушатып, Гөлбану белән кыйга барга чыкты. Зур урамнан тыкрыкка борылу белән кыз 1-2 сүз әйтте дә, үз тавышына үзе буылып, елап җибәрде. Кыйга барып җиткәнче дә, анда карбыз эчендә катып утырган кыйының сиртмәләрен шыгырдата су чыгарганда да, өйгә кайтканда да, Гөлбану үзенең кайгысын сөйләп туктамый елады, аерылганда яңадан кабатлап: "Җиңгәм җаным, бүгеннән калмый күр, ничек кенә булса да күр, картлар йоклагач та, бакча ашасыннан көрт буйлап уң як тәрәзәгә килсен, мин көтәрмен" диде. Үзе эченнән асып куймаслар әле, бер рәнҗирләр, бер каргарлар да туктарлар дип уйланып, үзенең сөйгән егете Лотфыйга ябышып чыгарга күңелен беркетте. Шул кискен уй белән тулы чиләкләрен күтәреп, үзенең туйы әзерләнгән өйгә кайтты.
Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Икенче бүлек. Кышның кыска көне кызга бик озын тоелды. Караңгы төшеп кич булгач, атасы белән анасының чәй ишүләре гаҗәп озак сузылган кебек булды. Сәкедән чынаякларны җыеп алгач, Фәтхия карчык тагын әллә нинди сөлгеләр, ашъяулыклар турында сүз кузгатып, баш әйләндереп бетерде. Булардан котылуга, Гөлбану әткәләренең теге якка кирип ятуларын гына көтте дә, үз тәрәзәсенә пәрдәдән урам якка таба күрсәтеп, нечкә кызыл тасма асты. Чигә торган кулъяулыгын алды да, ялгызы тәрәзә алдында эшкә утырды. Бүген көн әйбәт кебек иде. Көндез кояш чыкты. Кар эсләре бик матур булып ялтырап яттылар. Тик менә кичкә табагына әзрәк җил күтәрелде. Кечкенә кисәкле йомшак ак мамыклар кебек кар ява башлады. Аннан буран күтәрелде. Хәзер инде каты җил бер туктаусыз кар белән уйный. Аны туздыра, өйләргә, абзарларга, кибәннәргә китереп сылый, өйә башлады. Кыз ялгызы бераз куркынып утырды. Тәрәзәнең бер нәрсә күренмәслек булып туңып китүе дә аны борчыды. Бу һәммә нәрсәне каплап, морҗалар арасында сызгырып уйнаган каты буран эчендә яңлышып башка тәрәзәгә бара күрмәсен дип тә тынычсызланды. Шулай көтә-көтә ярты төн үтте. Җил буран басылды. Мамык яфраклар кебек йомшак, эре кар яварга тотынды. Ләкин егет килмәде. Беренче әтәч кычкырды, һаман килмәде. Икенче әтәч кычкырды, һаман килмәде. Инде менә өченче әтәч кычкырды. Һаман килми дә килми. Бу ни хәл? Җиңги күрә алмадымы? Әллә тәрәзәмне саклыйлармы икән, шуңа күрә килә алмый йөри микән? Берсенә дә җавап булмады. Кыз утлы, ялкынлы тойгылар эчендә төнне үткәрде. Ак таңны күз йоммыйча, бер тамчы йокламыйча каршы алды. Эшләргә дип алып утырган чигү каюларына кул да тидерә алмады. Иртән торганда да, бергәләп чәй эчкәндә дә ата-анасының күзләренә карамаска тырышты. Сүзгә дә катнашмады. Нурый картның актык чынаягын каплап, дога кылып, йортка чыгып киткәнен көтте дә: "Әнкәй, кичә ал җипләремне матур җиңгиләрдә калдырганмын. Шуларны гына барып алып кайттым" дип, анасыннан сорады. Фәтхия каршы әйтмәде. Аның үз башы хәсрәт белән тулы иде. Күп сөйләшсә, түзми елап җибәрүдән курка иде. Күтәрелеп карамый гына җавап бирде. "Бар барсаң, тиз генә барып кайт. Озак йөрмә. Һаман өйдә юк дип атаң тирги башлар" диде. Гөлбану аягына пима, өстенә калын бишмәт киде, башына үзе бәйләгән ак мамык шәлен ябынды да, җиңгәсенә барырга йортка чыкты. Ләкин тиз ычкына алмады. Анда бөтен юлларны, абзар буйларын каплап киткән кар эчендә, үз алдына кычкырып, сукранып, Нурый карт йөри. Ялчыларның берсе киң агач көрәк белән сукмаклар сала. Икенчесе зур бер ак сарыкны кечкенә абзарның тар ишегеннән куып кертергә маташа. Хуҗа ачуланып аңа кычкырды. Сарык яңадан ычкынып, урам капкага таба акырып йөгерде. Ялчылар кичә ындырдан абзарга чана белән печән ташыдылар. Актык китергәннәрен бушатып, малларны карап, үзләре ашап эчеп ятканчы, ярты төн җитә язды. Икесе дә эштән чыгып арганнар иде. Аш өенең сәндрәсенә сузылу белән, үлек кебек йоклап киттеләр. Башка вакыт берничә тапкыр алмашып, абзарга карарга чыгалар. Сыер бызауласа, сарыклар бәрәнләсә, туңмасын дип өйгә кертәләр иде. Бүген үкенечкә каршы бик ару аркасында уяна алмадылар. Карарга чыкмадылар. 3 сарык бәрәнләгән. Яңа бәрәннәрнең берсе иртәгәчә туңып үлгән.
Нурыйның һәммә кешегә ачуланып, йорт буенча тиргәнеп йөрүе менә шуннан иде. Гөлбану күренүгә, ул моңа да кычкырды. «Кызым, анаңа әйт, мал суя торган пычакны казан читенә ышкып бирсен», диде. Гөлбану мондый бәхетсезлеккә очраганга әрнеп, кире керде. Анасыннан зур пычакны кайратып алды да атасына илтеп бирде. Бу вакыт инде теге үлгән бәрәне өчен әле анда, әле монда чабып бакырып йөргән зур ак ана сарыкны кечкенә абзарга кертеп япканнар иде. Карт җиңен сызганып, үлгән бәрәннең тиресен тунарга әзерләнә иде. Кызыннан пычакны алды, йөзен карады да эшенә тотынды. Гөлбану тиз-тиз атасы яныннан китү ягын карады. Матур җиңгиләренең йорты янәшә. Ике арада кечкенә ишек кебек кенә капка да бар. Туктаусыз яуган кар мондагы сукмакны күмеп киткән. Кыз озын кунычлы пимасы белән йомшак карны йырып, күрше йортка чыкты да урамга буй дүрт почмаклы салам түбәле өйнең ишегенә таба йөгерде. Ахрысы тәрәзәдән күреп калгандыр. Хуҗа хатын үзе атылып Гөлбануга каршы ишек ачты да өйгә алып кермичә кире. Анда гайбәтче карчык утыра. Әйдә монда дип келәткә таба тартты. Тавышын акрынайтып, ашыгып әйтте. Гөлкәем, син миннән күрә күрмә, бардым, эш харап бит, диде дә ни булганын сөйләп бирде. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Өченче бүлек. Бардым, Гөлкәем, бардым. Туры кибетенә кердем. Беләсең, анда шаркылдык ярты акыл җиңгәсен. Мине күрүгә шул ахылдап килеп чыкты. Ни булды дим? Сырама инде, сырама ди. Урта бармак кебек, ялгыз үскән яшь нарат кебек егет әрәм генә булмаса ярар иде. Хәле бигрәк авыр ди. Нәрсә бар? Ипләп әйт дим. Җәди. Яшрәсе юк, синең нигә йөргәнеңне беләмиш. Әйдә, үзең кирип күр ди. Мине өстерәп, кибет аша эчке өйләренә алып керде. Кирсәм, Гөлкәйгенәм, хушым, акылым китә язды. Әйтерсең, кабыгы суелган калын бүрәнә. Лотфыйның уң аягы менә шулай булып шешеп ята. Үзе ыңгыраша. Ни булды? Бу ни хәл дим? Авызы теле кибә икән. Тәнем ут кебек яна ди. Чын аяк чыкырыннан су эчеп, иреннәрен юешләтте дә ни булганын әйтеп салды. Менә җиңги ди. Синнән яшергәнне эт ашасын ди. Күңлемдә ни булса, телемдә шул ди. Мин ди менә Гөлбануны алырга дип әзерләнеп йөргәндә, шулай харап булдым бит ди. Менә ди туганым җиңги ди. Абзый да белә, алардан минем яшерен серем юк. Көзгә туй итәрмен, яшь кәләшне төшерергә аерым яңа өй булсын дип уйладым. Шуңа дип баярдан урман алдым. Үзем карап кистердем. Быел кыш ташып куеп, җәй буе кипкәч, көзгә буратмакчы идем. Абзый әйтеп калды. Үзләре ташырлар. Син нигә анда азапланып йөрисең? Монда кибеттә дә кеше юк, диде. Күрәсем баргадыр. Йөрәгем бик ашкынды. Бик әйбәт көн иде. Уйнап, шаярып, зур, калын, озын бүрәнәләрне салып бәйләдек тә, ат чаптырып кайтырга чыктык. Текә таш бармы? Шуннан төшеп килгәндә, атымның бавыргалыгы өзелде. Ул түбән таба чананы тыя алмыйча, алдагы ат өстенә барып менде.
Минем чана түбән таба салулап китте дә, аның бүрәнәсенә мине китереп кыстырды ди. Мин хушымнан язганмын. Бер атның бүрәнәсен ташлатып, мине чанага салып алып кайттылар ди. Сынганмы, чыкканмы, әле белгән юк. Менә шулай бакырып ятам ди. Гөлбану бөтен бу газаплы эшләрне үз тәненнән, үз күңеленнән кичерде. Әрнеп җиңгәсен бүлде. Ходаем, нигә соң инде моңарчы останы чакырмыйлар? Харап бит бу диде. Матур җиңги тагы алып китте. Чакырмаган кая? Шул сәгатьтә үк Зариф остага ат белән чапканнар. Гөнаһ шомлык бит. Бер кире китсә, китә инде ул. Өйдә юк ди. Зур улына кәләш алганнар икән. Кич кенә шуның туена киткән ди. Аннан тагы карамалы остага чапканнар. Бер кире китсә китә бит, гөнаһ шомлык. Бу да өендә юк ди. Калада берәүнең кулымы, аягымы чыккан икән. Шуны духтырлар төшерә алмагач, карамалы остасын алдыртканнар ди. Инде менә хәзер көненә ничә белешеп, буларның кайтканнарын көтәләр. Салкын һавада нык эшүләренә карамастан, өйгә гайбәтче карчык янына керергә теләмәделәр. Сүз сизелмәстән Гөлбанудан җиңгигә күчте. Ул күзләрен сөртеп, тагы алып китте. Шулай икән, Гөлкәем. Хатын башына бер бәхет күләгәсе тими икән, менә минеке дә бу арада юк-бар сүз белән бик теңкәмә тиеп йөдәтә башлады. Тапкан бер сүз. Ходай бала бирми ди, нәселебез корый ди. Ат 4-кә тулса, сарык 20-гә җитсә, чәчкән игенем 10 дисәтинәдән артса, Аллага тапшырып, икенче хатын алырмын дигән идем. Мин дигәнне Ходай артыгы белән бирде, инде нишлибез диде тора бит. Хатын үз тормышының бу авыр кайгысын ярым елап, ярым каргап, кайта-кайта сөйләде. Башына төшкән бу хәсрәттән ничек котылырга аптырауын әрнеп кабатлады. Ул ирен күрми, белми барды. Кавышкач, Зөфәфның беренче көненнән үк бөтен йөрәге белән аңар бирелде. Аны яратып, сөеп китте. Бик сөешеп 3 ел гомер иттеләр. Бәхетләре елдан-ел үсә барды. Ләкин аларның якты көннәре өстенә бер кара болыт килеп капланды. Һич нәрсә шуны тарата алмады. Хатынның баласы булмады. Баштагы 3 елда моны ничектер уйламадылар. 4-нче, 5-нче елларда хатын үзе өченнән көенде. Алладан елап сорады. Имтым итүче, сихерләүче, сихер кайтаручы, күрәзәлек кылучы, өшкерүче, төкерүче карчыкларның берсен дә калдырмады. Һәммәсеннән шифа эзләде. Ләкин берсе дә ярдәм бирмәде. Ире һаман шаяртыбрак булса да әйтә башлады. Менә кичә инде бөтенләй өзеп салды. «Җә хатын» ди. «Сиңа сүзем бар. 7 ел сабыр иттем бит. Атта, игендә, сарыкта мин әйткәнне узып китте. Булай миңа синнән башка хатын кирәге юк. Баласызлык харап итә бит. Инде нишлик? Мин кайтканчы уйлап куй» диде дә, бер йөк арыш тиеп, тегермәнгә китте. Гөлбану бу турдагы сүзләрне тыңлады, ләкин аңламады. Бер колагыннан кирип, икенчесеннән чыга тордылар. Киленнең кайгылы хикәясе бетәр-бетмәс. Ул үзенең хәсрәтенә кайтты. «Җиңгәкәем, мине нишләтерләр инде» диде дә, сүзен бетерә алмады. Күз яшенә капланып, кире үзләренә йөгерде. Ике арадагы читәнгә җиткәч, йомышы исенә төшеп, яшьле күзләрен җиң белән, итәк белән сөртә-сөртә, «Минем ул карчык янына елаган күз белән керәсем килми. Минем чигү җепләремне чыгарып бир» диде. Хатын өенә кереп, кызның сораганын алды. Гөлбану ал җепләрен җиң эченә тыгып, өенә китте. Аның башын караңгылык каплады. Йөрәге ниндидер авырлык белән кысылып, кайгы дулкыны күкрәгеннән бугазына таба ымтылды. Еламаска тырышты,
ләкин көче җитмәде. Ул кайтып кергәндә, әнкәсе Фәтхия сәке буенда ялгызы ниндидер сөлгеләр, шигүле намазлыклар, чолгаулар актарып тора иде. Кыз башкача әйтергә сүз тапмады. Аны уйлап та тора алмады. «Әнкәем, бирмәгез аңа», диде дә, үксеп елап, анасының күкрәгенә ташланды. Ана йөрәге мондый бер хәлнең булуын алдан ук сизенгән иде. Гөлбануга бер төрле дә юаныч әйтә белмәде. Киресенчә, үзе йомшарды, күзләренә яшь килде. «Бәгърем, балам, ни генә эшлимсең, атаң бит. Мин үзем дә белми калдым. Ни генә кылыймсың, бәгърем, балам», диде. Кызын күкрәгенә алып кысты. Шул арада тыштан аяк тавышы килде. Гөлбану сикереп торды. Ишектән кергән атасына күз яшьләрен аз гына да яшермичә, елаган күзләре белән батып карады да, җиңе белән битен сөртә-сөртә, аш өенә таба чыгып китте. Монда өйдә ата белән ана арасында бу турыда беренче тапкыр озаклап сөйләшү барды. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Дүртенче бүлек. Нурый карт үзенең озын гомерендә 7 хатын алды. Буларның берсе ел ярым гына торгач баладан үлде. Икенчесен күзләрен ирләрдән ала алмый, уйнашчы бер нәрсә булыр бу дип айырып җибәрде. Өченчесе көндәш көне, эт көне дип талашып, сугышып, барлык бирнәсен, мәһәрен ташлап үзе качты. Арада берсе уңган, үткен, ләкин яман телле иде. Карт берне әйткәнче, ул 10-ны өлгертә иде. Нурыйның ирлек тамыры кузгалды. Бу кәнтәйне иретим әле мин дип, эт урнына кыйнады, күкрәгенә менеп, аягы белән таптады да, кышкы суыкта күлмәкчән көйгә карга чыгарып ыргытты. Шуннан хатын авырып китте, ютәлләде. Яз көне карлар эреп, елгалар ташкан чакта гүр иясе булды. Шулай аның 6 хатыны төрлесе төрлечә таралып беттеләр. Арада иң түземлесе Фәтхия булып чыкты. Бөтен 30 еллык каты тормышны башыннан кичереп, тик ялгыз ул гына калды. Ләкин аның да Алладан, язмыштан, иреннән куркып, 40-ка телгәләнеп беткән йөрәге иң аз җилләргә дә селкенергә әзер торган усак яфрагы кебек, иң кечкенә кайгы дулкыннарына да каршы тора алмас дәрәҗәдә таушалган иде инде. Шулай да кызы белән елашып, сөйләшеп үткәч чыдамады. Гадәттән тыш зур бер батырлык күрсәтте. Гөлбану яшен сөртә-сөртә аш өенә чыгып китү белән, Фәтхия иренең күзләренә кыю карап әйтте: «Ходаем, миңа гына түгел, сиңа да бала иш. Нигә әз генә дә кызгана белмисең? Иртә кич өзгәләнә бит. Җә аңа бер нәрсә эшләтермен, җә үземне суга ташлармын, бирмәгез мине», ди. Әллә әзрәк сабыр итәсеңме? Алган акчаны кире кайтару илдә юк эш түгел бит. Карт үзенең хатынына ачу катнаш кызгану белән, мыскыл белән карады. «Син, карчык, юкны сөйләнеп баш катырасың. 30 ел тукыдым, бер мыскалда акыл кермәде үзеңә. Имеш елый. Еламыйча кем кияүгә бара? Борынгыдан килгән йыла инде. Менә үзең еламадыңмы? Без кемнән ким гомер иттек? Аллага шөкер,
ничаклы дәүләт ясадык, ничә бала үстердек. Насыйп булса, менә хәзер инде төпчегебезне кияүгә бирергә торабыз. Бу бәхетләр һәр кемгә насыйп була алмый ул. Карчык ни дияргә дә белмәде. Каршы әйтергә сүз тапмады. Дәүләт ясаулары дөрес, бала үстерүләре дә дөрес, 30 ел бергә гомер итүләре дә дөрес. Ләкин бәхет дигәне ничектер, аны белеп булмый. Карчык үз янында, үз йөрәгендә бу сүзнең мәгънәсен тапмады. Үзе аңламыйча ук бөтенләй икенче яктан китереп тел ачты. Анысы алай да бит атасы. Елауның елавы бар шул. Ул төпчек булып, иркә үсте. Азрак үз сүзлеге дә бар. Берәр нәрсә кылып ташламага иде дип куркам мин, диде. Тагы өстәде. Егетен белмим, нинди нәрсәдер. Әмма безгә кодагый булачак, Гөлбануга кайнана булачак Сабираны бик беләм. Аны исеме белән атамыйлар. Әремтел дип, әремтел Сабира дип йөртәләр. Мин менә шунысыннан куркам. Гөлбану бит шул йортка төшәр. Шул аждаһаның кул астында гомер итәр. Мин менә шуннан куркам. Әле бирү хәбәре таралып җитмәде. Хатын-кыз арасында сүз китте инде. Очраган берсе әйтә. Урта бармак кебек кыз үстердең. Инде тереләй тәмук утына салырга итәсең икән. Әллә кияү чыкмас дип курктыгызмы, диләр. Атасы, әллә бераз сабыр итикме? Кызыбыз картайып бармый бит. Менә сентябрьдә генә 16 тулып, 17-гә чыкты. Быел йорт җир мәшәкате дә күп. Карчыкның сүзе шулай акты да акты. Ләкин ул үзенең йөрәк төбендә яткан соңгы серен иренә әйтергә теләмәде. Кыз ничаклы яшереп маташса да, ана сизә иде. Баласының күңеле кая таба, кемгә таба барганын күреп тора иде. Ул башта моңа аптырап карады. Азып, тузып китмәсен, яман телгә эләкмәсен, аты чабышыга күрмәсен Ходаем дип борчылды. Гөлбану аулак иләргә барырга сораганда бик сайлап кына, кешесенә карап кына җибәрә торган булды. Яз көне елга буена чирәмгә киндер агартырга барган чакларда, кичләрен кер тукмарга йөргән вакытларда, каз эмәсенә, урак, печән эмәләренә чакыргалаганда, җәй көне тауга, яланга чыкканда, суга киткәндә, сабан туйлары булганда, ананың йөрәге бердә тыныч кына кала алмады. Үзе бик белгән, бик ышанган кызлар белән генә җибәрергә тырышты. Бергә бар, бергә кайт, бер үк аерылма дип колагына кат-кат тукып торды. Йөргән егете бар имеш дигән сүзне беренче тапкыр ишеткәндә, ана кыелып төште. Харап булдым бугай дип хафаланды. Ләкин егетнең кем икәнен белгәч, бераз гына җан керде. Үз эченнән ярамаслык түгел, төсе, буе бар, байлыгы бар дип тәкъдирдә язылган булса, яучы килсә, бирү ягын тотарга уйлап куйды. Ананың күңеленә аеруча ышаган тагын бер әйбер бар иде. Егет ялгыз, анасы күптән үлгән. Кайнана дигәнең дә булмас. Үземнең киленем яман, кызымның кайнанасы яман диләр. Ничаклы әйтсәң дә, кайнана була инде. Егетнең ялгызлыгы Фәтхия әби өчен аерым бер зур бәхет иде. Мәфтуха килен читләтеп, сөйләнеп тә йөри. Шул егетне мактап телгә ала. Менә бу кышны үткәрсәләр, алдагы көзгә бәлки Аллага тапшырыр идек. Бу еллар карчыкның дөньяда һич кемгә әйтмәгән, әйтми торган эчке серләре иде. Карты белән сөйләшкәндә, эшнең менә бу яклары да аның күңеленә килә торды. Ләкин бу хакта иренә бер сүз дә әйтмәде. Әйтүне зыянлы тапты. Нурый картның башына нык кирип утырган бер караш бар. Ул әйтә: "Сөеп алган, сөеп барган бәхетсез була", ди. Алла ни язган булса, тәкъдиреңә кем булса, шуңа барырга кирәк, ди. Әгәр кызының егет белән йөргәнен белә калса, иң элек Фәтхия карчыкның үз өстенә буран күтәрелер.
Ана булып кыз үстерүең шулай икән дияр дә, хатынын эштән чыгарып кыйнап ташлар. Аннан инде ул егеткә бирергә башы аягы белән каршы килер. Ана буларның һәммәсен алдан күрде. Кызының мәхәббәте кебек әйберләр турында авыз ачмады. Бөтен эшне үзенә якын яктан, кайнана ягыннан, әрәмтел, гыйфрит, аждаһа ягыннан уратып китерде. Бу турдагы сүзләр бер көндә, бер төндә генә бетмәде. Ир белән хатын аулак калган сайын моңа әле киңәшеп, әле әрләшеп, һаман яңадан яңа кайта тордылар. Акча алынды, мәһәр килешенде, шимбә көн туйга килергә дип бу яктан эндәүләр барып кайтты. Туйга ничә чана, ничә кеше киләчәге билгеләнде. Шәрип ахунның шимбәгә никахка вәгъдәсе алынды, ләкин ана һаман тынычланып бетәргә үзендә көч таба алмады. Һаман да бер яктан кызының яшеренеп елауларыннан йөрәге кысылса, җаны әрнесә, икенче яктан һәрбер уңайда ире белән әрләшә бирде. Арага улларын да кертте. Алар белән киңәшеп карады. Ләкин булар бер сүздә, бер ярдәм дә итә алмадылар. Ул хакта аталарына каршы авыз ачарга берсенең дә батырлыгы җитмәде. Санаулы көннәр үтте дә Фәтхия әби ахыр килеп җиңелде. Инде Алланың үзенә тапшырдым. Тәкъдирдән узып кая барасың? Худайның язганы шулдыр дип, үзенең киреләнүләреннән туктады. Илаһым хуҗам, үзең хәйрен насыйп ит, бәхет бир, мәхәббәт бир дип дуга кылуга бирелде. Шул дугалар, шул туй хәзерлекләре эчендә шимбә көнне каршы алды. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Бишенче бүлек. Таңнан башланган кар туктамады, яуды да яуды. Җир йөзе йомшак аклык белән капланды. Киң яланнар, биек таулар, урманнар, болыннар һәммәсе карның үзенә бер яңа матурлыгы белән түшәлеп агардылар. Агачларның ботаклары яңа, йомшак ак мамыкларга төренделәр. Калын ак мендәрләр кебек, үз авырлыкларын үзләре күтәрә алмый түбәнгә таба салына башладылар. Зур елгалар әллә кая төпкә, боз астына качтылар. Юллар, сукмаклар югалдылар. Өйләрнең, абзарларның, ындырларга тезелгән кибәннәрнең түбәләре һәммәсе карга күмелделәр. Нурыйның ялчы малае, озын буйлы, ябык, яшүсмер Мифтах өй йомышларыннан бушамады. Аны әле Фәтхия әби, әле Мәфтуха килен бер туктаусыз йөгертә тордылар. Зур ялчы Минһаҗ, колаклар туңмасын дип, бүрекне басты, чабата бауын ныгытты, тышсыз иске тун өстеннән билбауны кысып бәйләде, күн эченнән җылы бияләйләрне киде дә, киң агач крәкне алып, туй килгәнче тизрәк капкаларны, юлларны керәргә чыкты. Ул үз алдына шаярып: «Эх, Гөлбану касмак яраткан икән. Туйын нинди буранга туры килә» дип сукраныбрак, урамга караган зур такта капканың юлларын ачып бетергәндә, малай-салай, кодалар каршы алырга дигән булып, җыела да башладылар. Бала чага артыннан кардәш рулар, күрше күләннәр агылдылар.
Йорт халык белән тулды. Малайлар бер-берсен йыгып, кар сибешеп уйнарга тотындылар. Минхаж тиргәнде. Бер керәгәнне яңадан туздырасыз, шайтан балалары дип куып карады. Ләкин җиңә алмады. Берсе кайдандыр иске ярык көрәк табып чыгарды. Икенчесе алама бер себерке тапты. Ялчыга булышабыз дигән булып, шаярып, кычкырышып, тагы яманрак буран кузгаттылар. Җыелган халыкның өстенә кар сибеп бетерделәр. Шулай уйнап, шаярып кытырганда, берсе кычкырып җибәрде. Туй килә! Туй килә! Туй килә! Башка балалар бу тавышны эләктереп алдылар. Бер нәрсә аңламастан, кычкырышып, урамга ташландылар. Чыннан да, анда урамның күпергә таба очыннан 4-5 чаналы кунаклар булай таба чаптырып киләләр. Нурыйның зур улы Төхфәт тә халык эчендә иде. Ул ничек булай бик иртә соң бу дип аптырабрак шул якка карады. Башкалар да гаҗәпсенә төштеләр. Тегеннән алды-арты җигүле атлар кар эченнән җилдереп, булай таба очалар гына. Төхфәт өйгә таба йөгереп, «Әткәй, тизрәк бул, килделәр» дияргә ташланганда, аны бер туктаусыз чилемен тартып, каядыр үтеп барышлый гына монда туктаган Шәвәли карт кисте. «Нигә кычкырасың? Күрмисеңме? Шибай атлары түгел булар», сукыр диде. Үзе түбән очка тимерлеккә таба китә бирде. Монда җыелган халык та, кунаклы чаналар якынрак килгәч таныдылар. 4 чана, алдагысына очлап 2 ат җигелгән, башкаларына берәр, һәр чанага юрганнар, мендәрләр эченә батып, ирле-хатынлы 2 кеше утырган. Тик иң соңгысында гына 2 егет. Атлар тирләп, боз кар белән катып беткән булсалар да, бирешмәделәр. Озын урам буенча кызу йөгертеп, югары очка кар яудырып шылап үттеләр. Малайлар иң арттагы ялгыз чанага мыскыллап кар бәреп, «Кияүнең аты арыган, кияүнең борыны туңган» дип кычкырып, озатырга өлгерә алмадылар. Шулык яктан, шулык юлдан зур кара ат җигелгән, ирле-хатынлы 2 кеше утырган, өлкән ялгыз чана яңа керелгән юлдан, карны чаш-чыш ярдырып, Нурый карт йортына килде дә керде. Бу көтелмәгән ялгыз кунактан һәммәсе аптырап калды. Гадәттә, кайбер вакыт туйга килә торган кодалар аш чанасын алдан җибәрәләр. Шул түгелме дип уйларга да булмый. Монда бер хатын да бар. Җыелган халык «Бу кем дип бөтенләй кар белән сыланып беткән зур чананы, күзе бите, авызы, иреннәре, бөтен гәүдәсе бозланып каткан зур кара атны, киезләр астыннан тулыпларын, шәлләрен күтәреп чыга алмый торган ир белән хатынны тирәләп алдылар. Иң элек зур ялчы танып кычкырды. «Пәрәмәч, Шәйхел синме? Синең кайтыр көнең бармы?» диде. Чанадагы зур калын киезне карлары белән бер якка кайрып ташлады да, тагы өстәде. «Бәхетле авыз икәнсең, малай. Сеңелеңне бирделәр. Туйның үзәгенә чумдың бит». Чанадан таза, ныклы зур тулыпны кага-кага ир күтәрелде. Ялчыга карады. «Ни хәл, исәнме? Син, Минхаж, һаман монда икәнсең» диде. Ялчы көлеп кычкырды. «Монда булмый кая барасың? Өйрәнгән бай сугышырга яхшы диләр бит» диде. Ул арада хатын да карлы туны, бозлы шәле белән чанадан төште. Ялчы бөтенләй шашты. «Бак, малай, мәрхәбә син түгелме? Бөтенләй байбикә булгансың ләбаса. Монда синең әнкәң аштан аяк сузды. Атаң исән, әле яңагына сукрана-сукрана тимерлеккә китте. Менә ничек, ә?» Хатынның сүзе җавабы ишетелмәде. Өйдән матур җиңги Мәфтуха йөгереп чыкты да, яулыгының бер чите белән авызын әз генә капламас рәвештә барып, халыкны йырып, тыгызлап, чанадан төшкән хатынга килеп тотынды. «Әй генәм, мәрхәбә синме? Менә бәхет, Гөлбануның туена кайтып төштең ләбаса. Тик инде җиңел аягың белән килә күр» диде дә, кайбер
кичкенәрәк әйберләрен күтәреп, үзен өйгә таба алып китте. Өй эчендә кар ерып барганда да, баскычтан күтәрелгәндә дә, ишек төбендә аяклардагы пималарны какканда да, сүз һаман тик туй турында гына, кыз белән кияү турында гына булды. Кунак хатынның сорауларына каршы Мәфтуха үзенең әрнүен яшерә алмады. Сорама инде игенәм, йөрәгем бик өзелә. Нур Мөхәммәд бабай берәүгә дә белдермичә теге бик ярның Шибай Кантун улына килешкән дә куйган. Начар җир димени? Начарын яхшысын белгән юк инде. Егетен дә бик мактап бетермиләр. Кайнана бик эт авыз нәрсә ди. Гөлбануга бер дә якты көн бирмәс диләр. Сүзләре бетә алмады. Өйнең хатыннар ягына керделәр. Бүлмәгә суык һава тулып китте. Фәтхия әби туй кирәгенең актык хәзерлекләрен бетерергә ашыгып йөри иде. Кунак хатынны күргәч, бөтенләй әрнеп куйды. Өстенә көтелмәгән шомлы күңелсезлек капланган кебек булды. Ходаем, бу гына җитмәгән иде инде. Кайдан килеп чыкты тагын бу бәхетсезе дип изгәләнде. Ләкин ул эченнән ризасыз булганда да, тыштан кешегә начар, каты йөз күрсәтә алмый. Ни хәлең бар, килен? Исән кайттыңмы? Шәйхел кая дип сораша башлады. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Алтынчы бүлек. Бу кунак килен Нурый картның куып чыгарган улы Шәйхелнең хатыны иде. Моның ире Фәтхиягә үги ул була. Үз анасы баладан үлгәч, Шәйхелислам менә шул Фәтхия кул астында үги бала булып, эт урнында кыйналып үсте. Фәтхия булай йомшак күңелле, изгелекле кеше кебек танынса да, көндәшенең баласын ярата алмады. Аны күрү йөрәген кайната. Юк бар сылтау белән типкәләп куып чыгарырга ашкына торган булды. 10 яшькә җитәр җитмәс, малайны ичмаса күземнән югалсын дип, күрше авылның мәптегенә илтеп ташлатты. Анда да ашарга искергән арыш икмәге белән күгәргән ярмадан башка әйбер җибәрмәде. Ләкин малай усал иде. Үги анадан килгән ашамлыкларын юк хакка сата иде дә бодай күмәче ала иде. Аннан һәр атна кич басу капкасына чыга да, берәр базарчыга утырып, кара юргага кайта иде. Өйдә туйганчы сыйлана, мунча керә, эс башын алыштыра да, анасының ялчыдан җиктергән начар утын чанасына утырып, икмәкләр, ярмалар тиеп, шимбә көн тагын мәптеккә китә. Алдагы атнада тагы кайта. Үги анасы тагы ялчыдан илтеп ташлата. Кайтма, сабак калдырып йөрисең дип, анасы күп таяклады. Үги ананың чыраларыннан аркасында, беләкләрендә кара янмаган урын аз калды. Ләкин малайга һаманда гыйлем йокмады. Ул аз-маз мал куярлык, ак өстендәге караны кыенлык белән танырлык булгач, 17 яшендә укуны бөтенләй ташлады. Бер кышны авылда мал карап, егетләр белән сугышып, кызлар белән шаярып үткәрде. Атасының өсәгеннән әллә ничаклы арышны урлап, кибетчегә ярты хакына сатты. 2 тапкыр тотылды, уялмады, кызармады, атасы белән туп-туры. Үзең базарлык бер тиендә бирмәгәч, урламый нишлим дип телләште. Нур Мөхәммәд каты холыклы крестьян иде. Баласының булай уятсызлануына чыдамады. Акылга утыртыр өчен тагы таяк белән
кайыш чыбыркы белән кыйнады. Шәйхел бераз юнлеләнгән кебек күренгән иде, ләкин озакка бармады. Тирә-якның ярлы егетләре яз, көз Уралга, тау эшенә, алтын, бакыр, тимер казырга кәсепкә йөриләр. Атасы белән сугышкан сайын ул да эченнән шуны уйлый иде. Бер вакыт тегермәнгә 2 йөк бодай тарттырырга алып барды. Шуннан 8 потын урлап, ярты хакына сатты, 2 сум 50 тиен акча ясады да, билетсыз, бер кәгазьсез шул ярлыларга ияреп, Уралга кәсепкә юнәлде. Карт эченнән каргады, тышыннан сер бирмәде. Йөрсен, дөньяның ачысын-төчесен татыр, акылга утырыр дип сөйләнде. Үги ана Фәтхия бөтенләй тынычланды. Алдыннан арты яхшы, йөргән җирендә дөмегеп калса, бигрәк тә яхшы дип уйланды. Ләкин егет дөмекмәде. 6 айдан кире кайтты. Тәмәке тартырга, отыш уеннары уйнарга өйрәнгән, аягында зур итек, өстендә кара чикмән, башында урыс калдыгы бер кара эшләпә, кулында 2 телле шәп гармун. Менә Шәйхел шулай юнсезләнеп кайтып төште. Үги ананың йөрәге әрнеде, ата да бик хафаланды. Ләкин ни эшләсәң дә бала бит, туган бала бит. Куып чыгарсаң, тагы китәр, тагы бызылыр. Ходай үзе сакласын. Азып-тузып, әллә кемнәргә катнашып, диненнән дә язар. Алланың бер каһәредер дип, Нурый түзәргә булды. Тик егетнең кулы кәкрелегенә юл бирмәскә тырышты. Тегермәнгә дә, базарга, калага да аны җибәрмәде. Иген сату эшләренә аны якын китермәде. Шулай этле-мәчеле кышны үткәрделәр. Яз тагы югалды. 7 айдан тагын кайтты. Шулай бер-бер артлы еллар үтә барды. Егеткә сызылып мыек чыкты. Зур абзасы гаскәри хезмәттә булып, энеләре 18-гә җитмәгәнгә җиңел генә солдаттан да кытылды. Ата белән үги ана моңа бик әрнеделәр. Кирәген алалар. Менә моның кебекләрне калдыралар. Патша да белми икән, ләкин көчләп җибәрергә юл булмады. Егет Никрут чагында уйнап, җырлап биеп, атасының өсәген бушатып, әллә ничә тапкыр кызлар янында тотылып, кыйналып йөрде дә, яз көне тагын китәргә җыенды. Атасыннан юлга акча сорады. Байлыгыңнан миңа бер өлеш дип, бер ат сорады. Нурый әйтерлек җирен калдырмады, эттән алып, эткә салып сүкте. Атаң үлмәс борын, йорттан мал даулыйсың, ятсыз диде. Талаш зурга китте. Егет ата дип юл куймады. Үзенең усал теллегенә барды. Ахыр бер аш ашап утырган чакта, кызышып, үзен үзе югалтты, аш куйган табынга төкерде дә, каргап, рәнҗеп чыгып китте. Аның турында бу соңгы кайтуында өйләнергә йөри имеш. Шелем бабай кызы мәрхәбәне алмакчы имеш дигән сүз таралган иде. Эш шулайрак булып бетте дә. Атасы белән талашкан көнне ул Нурыйда күп еллар ялчы булып торган Шелем бабай Шәвәли картны очратты. Сиңа сүзем бар, әйдә әле монда дип бүрәнә өстенә утыртты да, туп-тура әйтте. Шәвәли бабай, син миңа кызың мәрхәбәне бир диде. Карт аз гына да гаҗәпсене күрсәтмәде. Янчыгыннан яфрак тәмәке чыгарып, шилемен ипләп тутырды, чуаш дусты биргән чакмак ташы белән яндырды, куе төтен җәеп тарта башлады. Шәйхелнең битенә карады. Сиңа диде, ничек кыз бирәсең? Бай дисәң, малың юк. Атаң куып чыгарды. Эш белән дөнья көтәр дисәң, кулыңда бер һөнәрең юк. Сиңа ничек кыз бирәсең диде. Шәйхел җиңелмәде. Син нәрсә? Мин әллә бер хатын туйдыра алмас булдыксыз егет дип беләсеңме? Менә күрерсең, кызыңны миңа бирсәң, үзең дә карт көнеңдә миндә җылы почмак табарсың. Сүз озакка сузылды. Бабай икенче тапкыр шилеменә яфрак тәмәке тутырды, чакма таш сугып яндырды,
Куйы төтен таратып тартырга тотынды. Ахыр барып, былай бетерде. Андый эшне минем карчык белә инде. Кызым карышмаса, миңа нәрсә? Өйләнә бир, диде. Шилем бабайның өйе авылның читендә, ярлы урамның күпергә караган башында иде. Балчык белән сыланган бу читен өй яртылаш җиргә казылган, түбәсе туфрак белән тигез капланган. Анда әремнәр, алабуталар үсеп утыра. Карындык тәрәзәләрнең тик югары яклары гына җир өстенә чыкканнар. Егет белән карт менә шунда килделәр. Карчык өйдә юк икән. Кибетче Хәйруллаларга үзенең ирләргә алынган йоннарын илтә китте, ди. Өйдә мәрхәбә кыз ялгыз иде. Чит егетне күргәч, качмады. Сүздән дәшмәде, исәнләшмәде дә. Авызының бер читен яулык пычмагы белән әзрәк каплаган сыман итте дә, ара-тирә кунакка астыртын күз ташлап куйды. Кызның аягында ак ыек, яңа ак чабата. Өстендә кызыл француз күлмәк, башында яулык, янында яңа алынган алсу чәчәкле матур шәл тора. Ул һәр җәйне читкә, баярга ялланып урак урырга китүчеләргә кушылып бара да, анда берничә атна эшли. Үзе тапкан акчасын үзенә өс-баш ясарга тота. Үткән җәй шулай читкә барып ялланып, печән урак эшләүчеләр белән йөреп, 14 сум алып кайтты. Шуңа яулык алды, шәл алды, күлмәк ясатты, иннек белән кершәнгә, сөрмәгә дә өлеш калды. Җитмәсә тагы, атасына кәләпүш, анасына бер яулык алып бирегә дә артты. Аның нияте бер чулпы белән беләзек тәшләтү иде. Ләкин көннәр бик яңгырга кергәч, ташлап кайттылар. Кыз бу хыялларын киләсе елның җәенә күчерде. Бүген күршедә аулак өй бар. Әнкәсе кич белән шунда җибәрергә сүз бирде. Кыз көннең үткәнен көтә алмыйча, шул аулак өйгә барырга бизәнеп, ясанып киенеп куйган иде. Ул Нурый картларга көнлекләп эшкә баргалы иде. Утауда, печән җыюда, уракта, ындырда ашлык сукканда, Шәйхел белән күп очраштылар. Ләкин үзләренә килүгә бераз гаҗәпсенде. Атасы өйгә кереп, утырыр-утырмас әйтә салды. Кызым, диде, сиңа яучы китердем. Яучы да үзе, егете дә үзе. Менә кара, диде. Мәрхәбә дәшмәде. Буларга бер яны беләнрәк утырып, алъяпкычының пычмагын бер бөкләп, бер сүтеп маташты. Карт тагы сорады. Кыз һаман дәшмәде. Өченче тапкыр сорагач, алъяпкычының чите белән уйнап, кызарды, аягындагы чабатаның башына күзләрен текәп, акрын, оялчан тавыш белән: "Менә инде син, әткәй, андый эшне мин кайдан белим", диде. Егетнең күңеленә җылы керде. Мәрхәбәнең җавабын мин каршы түгел, үзең теләсәң нишлә дип аңлады. Ул арада кызның анасы Мәргыя әби үзе дә кайтты. Егетнең ни эшкә килгәнен белгәч: "Яшь башың белән ил йоласын бозып йөрисең. Берәрсен яучы итеп җибәрсәң ни була", дигәләп, Шәйхелне орышты. Ләкин ахыры шулай бетте. Әбинең 3 тавыгы бар иде. Берсе симереп юньләп йомырка да салмый башлаган иде. Кызыннан тоттырды да, иреннән суйдырды да, ипләп, йолкып, тазартып казан асты. Никах өчен муллага 2 як 50 тиен табып бирергә булдылар. Шилем бабай өзеп куйды. "Безнең ахун бик кымсыз, ач күз нәрсә. 1 сумны ассыныр. Мин аңар башта ук әйтермен. Күбен байлардан алырсың. Безнең артыкка хәлебез юк", диярмен, диде. Егетнең мәһәргә 1 тиене дә юк иде. Карт аңар да җаен тапты. Мулла сорамаса, шулай кала бирә. Язарга кирәк дисә әйтерсең. Мәһәр 100 сум диярсең. Барында биреп бетердем диярсең. Мин алдым диярмен дә тамга салырмын. Мулланың ни эше бар? Алганмы, юкмы? Бу, әлбәттә, бик җитте. Мулла тавыкны ашап, 1 сумга ихлассыз гына бит сыйпап, мәһәр түләнгән дип язып китте. Кыз бүген аулак өйгә бармады. Аның урынына егет куйнына Зөфәфка керде.
Бер атна торгач, әби бабай белән исәнләшеп, елашып, егетнең кәсеп иткән җиренә Уралга киттеләр. Хәлебез төзәлгәч, кайтырбыз диештеләр. Шәйхел алтын тимер казуны ташлап, башкорт эчендә аз-маз алыш-биреш итеп маташты. Алатау дигән бер башкорт авылында нигез ясап утырырга чамалады. Агач савыт, аркан, чыпта эшләре белән азапланды. Ләкин күңеле туймады. Хатын да кара юрга буйларын бик сагынды. Бераз юнәеп, кеше арасында күренерлек өс-баш ясагач, булар туган илгә бер әйләнделәр. Ир атасы белән килешү ягын тотарга уйлады. Берәр имана җир биреп, өй салырга әзрәк булышса, шунда җәмәгатьтән урын сорап төпләнергә ниятләде. Ләкин Нурмөхәммәд якын китермәде. Улының сәламен алмады. Очраганда исәнләшмәде. Йортына аяк бастырмады. Ир-егет ачудан, әрнүдән тиреләренә сыймас булды. Яңадан хатыны белән Алатауга башкорт эченә китеп, үзенең кәсебенә чумды. Икәүләп көн-төн эшләделәр. Актык әйберләрен сатып акча ясадылар да, алыш-бирешне киңрәк кул белән әйләндерергә тотындылар. Буларның ишкән, иштергән арканнары, ясаткан бөятләре, тәгәрмәч тугымнары, алап, чуман, чиләкләре, күчәр, көрәкләре, бөккән, бүктергән чана табаннары зур базарларга таба юл салды. Аннан инде Тамьян-Катай, Верхурал, бара торгач Эстәрле, Ырынбур якларына таба озату өметләре ачылыр кебек булды. Шуның белән булар анда азрак тамырлану ягын карадылар. Заманында Шәйхел үзе үткен, уңган, шаян егет иде. Эштән бушаган араларда башкортның яшьләре белән уен-көлкегә катнашты. Аларга кушылып, кымыз мәҗлесләрендә көр тавыш белән башкортның нәкъ үзе булып, ашказар, сакмар, шәүрәкәй җырларын көйләде. Ир урталары белән аш-суга чакырышты. Бал әчетеп, дуслар белән эчте, сыйлашты. Яшь мәрхәбә бик тиз арада бер башкорт хатыны кебек булып үзләште дә китте. Аларча сөйләште, сөт, катык, май, каймакны алардан өйрәнеп ясады. Алар белән кунакка чакырышты. Симез йылкы казылыклары, сары майда гына пешкән бәлеш белән сыйлашты. Өстенә башкорт хатыннарыныкы кебек билен, күкрәген тәңкәләтеп бишмәт тектерде. Башкорт киленнәре кебек кушъяулык, бөркәнчек ябынды. Күрше тауларга җәй көннәрендә хатын-кыз җыелып уен-көлкегә чыкканда мәрхәбә дә калмады. Матур башкорт җырларын моңланып-моңланып җырлады. Кыска, җиңел, шат көйләргә такмаклап биеде. Шулай булар икесе дә нык үзләштеләр. Алатауның иң каты иске башкорт карчыгы Үлмәсбикә әбидә кайбер вакыт «Татар димәссең, шулай ипленәмәләр» дип иң югары мактау сүзләрен әйтеп куйгалады. Илнең башы Алатай Бурангыл карттан да булар хакында кимсетеп әйтелгән сүз чыкмады. Бу инде бер татар килмешәге өчен әлбәттә зур шатлык эш иде. Көн итәргә зур уңайлык иде. Ләкин булар һаман да тынычланып бетә алмадылар. Бигрәк тә мәрхәбә үзенең туган илен сагынып йөдәде. Ул мондагы тук тормышны мактап сөйли иде дә, алай да бит. Кара юргага берсе дә җитә алмый шул. Туйган җирдән туган җир артык шул. Чит җирдә солтан булганчы, үз илеңдә олтан бул дип белми әйтмәгәннәр шул дип куя иде. Аннан инде җиләк җыйган таулар, уйнап үскән елгалар, печән җыеп, урак урып йөргән яланнар берәм-берәм аның теленә керәләр. Сагынып сөйләнә башлыйлар. Кайбер вакыт күз яше белән дә бетә. Кара юргадан Уралга яз, көз кәсеп эзләп килгән ярлы егетләрне күп очраттылар. Алып кереп кундырдылар. Симез ит белән, кымыз белән, бал белән сыйлап кунак иттеләр. Шуларның берсенә Шәйхел үзенең серен ачты. Син, Вилдан абзый, минем карт белән ипләп сөйләшеп кара әле. Гомергә чит җирдә каласы килми.
Әткәй фатихасын бирсә, җиреннән, малыннан әзрәк өлеш чыгарса, мин туган илгә кайтып, үземә бер оя кырыр идем, диде. Нуридан ачык җавап килмәде. Шулай да хәзер бөтенләй үк кире какмас кебек сизенде. Сүз арасында берәүгә әйткән имеш. Ярар, акылга утырып җитсен әле, карарбыз дигән имеш. Менә шул җылы хәбәр аларны кыш көне кузгатып Кара Юргага кайтарды. Яз, көз, җәй эшнең кызу чагы була. Кәсепне ташлап, бару кайтуы 2 атналык юлга чыгып булмый. Кыш бушрак килә. Менә шуңардан файдаланып, эс башны карады. Тиешле бүләкләрне урыс авылындагы зур базардан барып алды да, үз чанасын, үз атын җигеп, карлы-буранлы көннәрдә олы юллар белән Урау тауларын үтә-үтә туган иле Кара Юргага кайтып төште. Алар Гөлбануның бирелгәнен ишетмәделәр. Бу шимбәне туй көне дип бер дә белмәделәр. Нурый карт йортына тулган халыкны күргәч, матур җиңги Мәфтухадан кияү турындагы хәбәрләрне ишеткәч, мәрхәбә бөтенләй каушап калды. Үги кайнанасы Фәтхиянең булай теләр-теләмәс каршы алуын күргәч, аның бу борчылуы тагы да артты. Ләкин ул төп асылда мондый теләми каршы алуларына очрармын дип алдан ук хәзерләнгән. Ире аны таяклап кугангача һәммә нәрсәгә, һәммә шелтәгә түзәргә, баш ияргә юл буенча иретеп кайткан иде. Үги кайнананың күңелен алырга, туры үзенең киленлек, кардәшлек тойгыларын күрсәтергә ашыкты. Кайнанасының беренче сорауларына җавап бирә-бирә үк үзенең зур букчасын шиште. Аннан бер-бер артлы әйберләр тартып чыгара башлады. Әнкәй, син миңа ачуланма инде. Без анда да ач түгел, тик менә ата-ананың фатихасын алыйк дип кайттык, диде. Букчадан зур мамык шәл тартып алды. Әнкәй, менә моны сиңа алдык, бүләк булсын. Безгә фатихаңны бир дип Фәтхиянең кулына салды. Карчыкның карт күзләренә нур кирип китте. Күңеленә дулкын йөгерде. Гомерендә күрмәгән җылы мамык шәлне балалар кебек шатланып, шунда ук ябынып карады. Тәне рәхәтләнгән кебек булды. Үзе дә сизеп өлгермәде. Рәхмәт, балам. Бик рәхмәт дип, үги килененең аркасыннан какты. Кулын күтәреп дуга кылды. Кунак хатын туктамады. Менә бусы әткәйгә дип 4 аршын кара пыстау чыгарды. Аның артыннан менә бусы кайын сеңлем Гөлбануга дип зур матур шәл тартып алды. Бу инде үзенең аллы-кызыллы чуклары, сарылы зәңгәрле җирлеге белән бөтен бүлмәне нурлы төсләр дулкынына тутырды. Мәрхәбә тагын ниләр алып маташа башлаган иде, Мәфтуха туктатты. «Җә, башкаларын соңыннан», диде. Үзе арада иң матур әйбергә, аллы зәңгәрле шәлгә сокланып катты. Күз нурларын уйнатып, ялкынлатып, шәлнең әле бер буен, әле икенче буен җәеп, дулкынландырып карый бирде. Фәтхия би бөтенләй иреде. Гөлбануга дигәнен үз өстенә каплады. Атаныкын кулына тотты да, тегендә ирләр ягына чыгып китте. Бу бүләкләр белән картның рәнҗүле күңелен йомшартырга, туй арасында тавыш чыгартмау җаен карарга теләде. Ләкин анда ирен тапмады. Ул киенеп йортка чыгып киткән иде. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Җиденче бүлек. Урамда малай-шалай туй килә дип юкка шаулашкан чакта, хуҗа өйдә иде.
кызыл саплы үткен пәке белән кодалар килгәнче дип көзге алдында мыегын кырып маташа иде. Көтелмәгәндә карлы буранлы чана килеп кергәч, ул да бераз гаҗәпсенде. Аш чанасы түгелме дип, төрле бизәкләр белән бозланып туңган тәрәзәнең бер читеннән йортка күз ташлады. Анда ерак юлдан килгәнгә охшашлы ирле-хатынлы ике кеше күргәч, аптырауы артты. Мыегын астан да, өстән дә тиз-тиз генә төзәтеп, эшен бетерде дә, бүреген, кара тышлы тунын, кыска яңа киез катасын киеп, йортка чыкты. Бу вакыт кунак хатын матур җиңги белән өйгә кирип киткән иде. Чанадан төшкән ир, зур толыбының якасындагы, җилкәсендәге карларын кага-кага Нур Мөхәммәткә каршы килде. Туңган тавыш, өшегән авыз белән: «Әссәламәгаләйкем, әткәй, исәнлекме?» дип, калын җиң эченнән ике кулын сузды. Карт: «Вәгаләйкүм әссәлам» дип сәлам кайтарды. Күрешеп бит сыйпады да, шуның артыннан ук кунакка шелтәле караш ташлады. Шелтәле тавыш белән: «Син икәнсең, бик вакытсыз йөрисең» диде. Шәйхел мондый сүзләрне көткән, алдан хәзерләнгән иде, үзен югалтмады. «Ачуланма, әткәй, мал дауларга кайтмадым, фатихаңны сорарга кайттым. Үз бәхетем үземә җитә минем» дип атасын йомшартырга тырышты. Карт үзенең кунак улын карамады. Аяк астындагы зур кар кисәген пимасы белән тибеп, бер читкә таба этәреп җибәрде дә, тагы баягы шелтә белән җавап кайтарды. «Җитсә бик яхшы. Синең даулашуыңнан курыкмыйм мин. Үзем исән чакта бер тиен бирмәм. Мин үлгәч, тияреңне алырсың» диде дә, тагын бер кисәк карны тибеп өстәде. «Менә үч иткән кебек, туй белән тыгызланган чакка килеп тыгылгансың бит» диде. Кунакның йөрәгенә бераз җылы керде. Ул атасының куып чыгармавын күрде. Ачык итеп әйтте: «Үзем дә күрәм, әткәй. Вакытсызы бик вакытсыз булды инде, без белмәдек шул. Күңел киң булса, урын тарлыгыннан курыкмыйм мин. Ага-эне күп, бер хатыным белән абзыйларга барсам да сыярмын. Тик син безгә фатихаңны гына бир» диде. Карт нидер әйтмәкче булган иде, урамдагы балалар тагын дөнья куптарып: «Туй килә, туй, туй килә, туй» дип акырышырга тотындылар. Авылның түбән очыннан кыңгырау тавышы ишетелде. Ул тиз якынайды. Кучер «Һай» дип кычкырып, чыбыркы шартлатып җибәрде. Нурый капкага каршы чыгарга өлгерә алмады. Икешәр, өчәр, берәр ат җиккән 4-5 чана, кар буран туздырып, аллы-артлы чабышып, йортка килеп тә керделәр. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Сигезенче бүлек. Атлар абзар буеннан урап, яңадан өйнең баскычларына таба килеп тукталганда, чаналар тирәсе каршы алучы ирләр, хатыннар белән тулып китте. Аллы-артлы 3 ат җигеп, кучер утырган өлкән чанада карт кыда Шибай Кантун белән аның хатыны карт кыдагый Сабира иде. Буларны Нур Мөхәммәт белән Фәтхия ике яклап каршы алдылар. Исәнләштеләр, чанадан төшәргә булышлык итештеләр. Икенче чанада Шибайның кияве Әфтах белән кызы Хәйрниса иде. Буларны Нурыйның күптән айрылган улы Төхфәт белән аның хатыны Мәрфуга каршылады. Өченче чанадан Шәйхел матур җиңге Мәфтуха,
кунак килен мәрхәбәләр мыш килеп исәнләшеп, әйбер алып кайнаштылар. 4-нчесе аш чанасы иде. Анда тик ялгыз егет утырган. Моңа зур ялчы ярдәмләште. Башка ирләр, хатыннар аның һәр төрле күчтәнәчләр белән тулы төргәкләрен, сандыкларын ипләп өйгә кертештеләр. Гадәт буенча, кияү өндәүчеләрдән Чокыр Хәбибнең йортына төште. Яхшы бер ат җигеп, кияү егете белән икәве бер чанада килделәр. Никах укылганчы, шул өндәүче өендә калачак. Аннан кыз катына киләчәк. Туй килер алдыннан өйләрне җыештыру эше зур мәшәкать булды. Бик күп көч, вакыт алды. Нурыйның урамга буе белән салынып, салам белән ябылган 6 почмаклы өе 2гә бүленә. 2 якка аерым 2 баскыч белән 2 ишек керә. Төнгә караган як ирләр ягы дип, ак өй кунак өе дип йөртелә. Туй хәзерлеге вакытында Фәтхия әби бу якка аеруча көч күп түкте. Иң элек тыгызлыйлар дип сәкеләрне чыгартты. Бар җирен юдыртты, мишен акшарлатты, ишектән түргәчә зур ак киез түшәтте. Аның өстенә йортта сугылган чуар палас җәйдерде. Түргә таба тар кырама юрганнар салып, берничә мендәрне сибеп ташлады. Стеналарны кызыллы аклы сөлгеләр асып бизәде. Электә үзләрендә Мәккә белән Мәдинә сурәте генә бар иде. Өйгә ям бирә дип, базардан тагы 2 зур шамаил алдыртты. Буларның берсендә Айя Суфия мәчете, берсендә Истанбул күпере иде. Буларны асып җибәргәч, өй бөтенләй икенче төс алды. Ишек төбендәге савыт-саба шкафын чыгартты. Гөлбануга бирнәгә алынган зур сәгать белән көзгене түр-як стенага беркетте. Булар инде бөтенләй ачып җибәрделәр. Бу чаклык матурлый алмаса да, кыдагый бик телчән нәрсә диләр. Гаепләп китмәсен дип, өйнең хатыннар ягында булдыра алган хәтле төзәтте, бизәтте, чибәрләтте. Монда да сөлгеләр, эленгән намазлыклар, түшәлгән киез паласлар, мендәрләр теге яктагыдан күп ким түгел иде. Җыелган халык уен-көлке белән кычкырышып, шатланышып, шаярышып, атларны тугара, чанадагы әйберләрне бушата калдылар. Хуҗа ирләр, хуҗа хатыннар килгән кунак кодаларны, кунак кодагыйларны әйдәгез менә моннан дип тарткалый, ирләрне ирләр ягына, хатыннарны хатыннар ягына алып кирип киттеләр. Өй эче кодалар, кодагыйлар белән салкыннан кергән туннар, шәлләр, толыплар, шарфлар, карлы бүрекләр белән тулды. Һәр 2 якта исәпсез-хисапсыз исәнләшүләр, шаулашулар, хәл сорашулар белән капланды. Өшеп килгән кунакларга 2 якта әзерләнгән чәйне эчкәндә, чинаяк артыннан чинаяк өчен бер-берен бик каты кысташканда, тагын берне дип эчәргә, кыймактан майдан пәрәмәчтән җитешегез дип димләшкәндә, бу өзлексез сүз, тавыш тагы да көчәя төште. Никах мәҗлесенә килергә тиешле 50 кеше алдан ук чакырылган, хатыннарга да шул ук бер вакытта килергә хәбәр ителгән иде. Кодалар юлдан килеп, исәнлек-саулык сорашалар, сәламләшәләр, кысташлар эчендә 2-3 чинаяк эчеп, самавырны алуга чакырылган кешеләр берәм-берәм агыла да башладылар. Иңлек чалмасы, таягы, ярлы туны, таракан ашаган читеге белән Фәйзулла мәзин килде. Ул кереп, кодалар белән күрешеп, исәнлек-саулык сорашуга, утырып дога кылырга өлгермәде, бер юлы сәлам биреп, бер юлы сәлам алып, 4 мужик бергә килеп керделәр. Булар артыннан үзе белән бергә икенче мәҗлестән хәзер генә чыккан 10лап кешене иярткән Мулла Шәрип ахунның зур таза гәүдәсе, бухарача калын итеп чалынган зур ак чалмасы, шәл якалы тун эченнән ялтыраган яңа яшел чапаны тәрәзә аркылы күренде. Хәзрәт килде дип яшьрәкләр урыннарыннан тордылар. Хуҗа үзе ишек ачып, баскычка каршы ук чыкты. Булар белән бергә өйгә әллә ничаклы суык һава керде.
Исәбе-хисабы булмаган «Әссәләмәгаләйкүм, исәнмесез, саумысыз, исәнмесез, саумысызлап» кодалар керде. Муллага иң түрдән карт кода Шибай кантун яныннан урын бирделәр. Аркасына таянып утырырга мендәр салдылар. Мулла һәммәсе белән исәнләшеп, сәламләшеп беткәч, кулларын җәеп, ярым кычкырып дога кылды да, һәр ике коданы туй белән котлауга охшаганрак сүз сөйләп китте. Ходай хәйрен насыйп кылсын дип бетерде. Кунаклар бер-бер артлы агылып тордылар. Шәрип ахун күптән түгел үзенең мөфти хәзрәтне күрүен, бичара иптәш мулласы Гыйззәтнең бер хаталык сәбәбеннән указдан мәхрүм калуын кызганып сөйләде. Кунак кода Шибай кантун бу эшнең төбен яхшы белә иде. Шулай да каршы әйтмәде. Шулай инде, хәзрәт. Бәндәнең аягы тайгач, егылмый калуы сирәк була, диде. Ахун халык авызында үзенә каратып сөйләнгән кайбер гайбәтләр белән багланышлы бу эшне бер якка калдырып, сүзне туйлар, никахлар, мәҗлесләр тирәсенә күчерде. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Тугызынчы бүлек. Бу ике мулла Ырынбур каргаласында бер мәдрәсәдә укыдылар. Үзләре авылдашлар иде. Гыйззәт ач торып, аяк бызып солдаттан калды да, шул арада гына үлгән атасы урынына указ алды. Шәрипнең исәбе башкача иде. Зур калаларның байрак бер мәхәлләсен өмет итә иде. Дөньяга чыгарга ашыкмады. Каргалыдан Казанга Кышкар мәдрәсәсенә барды. Анда Даминла Исмәгыйль заманында муназир шәкерт булып, Сүлләмнән хикмәткәчә үтте. Аннан Троицк юлы белән татар сәүдә карванына ияреп, Бохарага барды. 3 ел һиҗрәдә калды. Ләкин уйлаганы булмады. Бохарадан яшел чапан киеп, зур чалма чалып кайтса да, очраган мәҗлесләрдә зур дәгъва белән һәр кемне элеп алып, селкеп салса да, якын арада гына зур калаларда буш мәхәллә барлыгы күренмәде. Форсат килер, вакыты белән күчәрмен, үзем теләгән зурын да табармын дип, үз авылына имам булды. Гыйззәткә караганда моның гыйлеме дә, телгә сүзгә осталыгы, даны, исеме дә югары иде. Тартышмады. Теге мәхәлләдә беренчелекне моңа бирде. Гайетләрне, җомгаларны Шәрип укыды. Тик фидияләрендә генә тигез өлеш алу ягын кайырды. Ләкин Шәрип моңа канәгатьләнмәде. Зур авылның бай үзәк мәхәлләсендә ялгызы патша булырга теләде. Үзенең ераграк, фәкыйрь кардәшләреннән безнең Гыйззәт муллабыз эчә, 5 вакытка мөсәхәлә кыла, күп вакыт җомгаларда читтә иреп кала дип кәгазь бирдерде. Ләкин Гыйззәт дөньяның нинди күчәр өстендә әйләнгәнен үзенчә аңлый торган бер адәм иде. Гыширгә җыелган ашлыгын бер сатып, 30 көмеш акча ясатты, мөфтигә 2 симез күркә, 1 пот сары май, 1 батман кәрәзле акбал, казыйга 2 симез каз, 1 бүре тиресе алды да Уфага китте. Анда бер атна ятып, сары йортта кирәк кешеләрен күреп, бу юлга шелтә белән генә котылып кайтты. Ләкин бу коры шелтә Шәрипне туйдырмады. Аңа зур бай мәхәлләнең хәзинәле диңгезендә бер үзе йөзәргә кирәк иде.
Тагы 2 фәкыйргә 10 пот арыш, 1 сум акча бирде дә, Гыйззәтнең бер хатасы турында эш кузгаттырды. Яше тулмаган кызга никах укыды дип кәгазь бирдерде. Тикшергәч, чыннан да, никах укылган чакта кызның 2 айы тулмаганлык беленде. Шуның аркасында мулланың указы алынды. Шәрип ялгызы калды. Тиздән мөфти аңа ахунлык дәрәҗәсе дә бирде. Бу турыда адәм сөяге өстеннән атлап йөри дип начар гайбәтләр таралып киткәнгә, Шибай алдында бу хәлләрне аеруча азаклап, тәмләп сөйләде, ләкин очлап бетерә алмады. Хуҗа Нурый карт тыгызланып утырган мәҗлескә күзен йөртте дә мулланың сүзен бүлде. Хәзрәт, диде. Киләсе кеше килеп бетте. Башламыйсызмы, диде. Ахун зур гәүдәсе белән кузгалды, симез ботлары өстенә ипләбрәк утырды да, әһем итеп тамак кырды. Акрын, йомшак тавышын бераз борынга җибәреп, ярый алайса, Аллага тапшырып башлыйбыз. Кызның кияүнең вәли вәкилләре әзердер бит, диде. Үзе Шибай кодага борылды. Кияүнең вәли вәкиле сез буласызмы, дип сорады. Карт, бәли, без булабыз дигән сүз белән җавап бирде. Кызның вәли вәкиле дигәне атасы Нур Мөхәммәд иде. Ахун аңарга әйтте. Кызның ризалыгы бармы? Хуҗа Нурый мәҗлестән тышта, мич буендарак ая гүрә сөялеп тора иде. Мулланың сорауына каршы түргә таба кузгалып, кулларын уды. Бар, хәзрәт, бар. Әткәй биргән кешегә мин риза дип тора, диде. Ләкин рәсми яктан мулла өчен бу гына җитмәде. Ул мәҗлестәге адәмнәрдән икәүсенең барып кыздан ризалык сорап килүен тиешле тапты. Булар ук шаһид булып дәфтәргә дә кул куячаклар. Хуҗа аңа-моңа карышмады. Күз белән күрсәтеп, ишеккә якынрак утырган 2 кешене, Хаҗимрат белән Вәлимратны тыргызды. Булар чикмәннәрен, бүрекләрен киеп, йортка чыктылар. Тышта буран туктаган, кар яумый, караңгы төшкән, һава бик салкын, ерак күкнең хисапсыз йолдызлары бриллиант, алмас булып яналар. Кыры суык шаһитларның битләрен, колакларын чеметтерде. Булар чикмәнгә төренә биреп, азбарга йөгерделәр. Акрынлап кунак атларны карый бушандылар да аш иенә керделәр. Анда үги килен мәрхәбә бәлеш майлап маташа иде. Башкорт булып беткәнсең икән дип, аны шаярта комган белән кулларын юдылар. Майланы беткән тастымалга сөртенделәр дә, салкын һавада сикергәләп, кире мәҗлескә керделәр. Ахун чалмалы башын күтәрде. Һәр ел гомер буена бу эштәге хәйләне ачык белгән хәлдә, бөтенләй чын тавыш белән сөаль бирде. Сорадыгызмы? Ризамы? Хаҗимрат белән Вәлимрат бер юлы бер тавыштан җавап кайтардылар. Сорадык, хәзрәт, сорадык, риза, бик риза, ди, әткәй биргән кешегә риза, ди. Мулла үзе белән алып килгән букчасын тәрәзә төбеннән алып, күк тышлы метрика дәфтәре белән каләм карасын чыгарып куйды. Сүзне мәһәргә күчерде. Кызның, кияүнең вәли вәкилләре сүзеннән мәҗлескә шул аңланды. Мәһәр 600 сум. Моның яртысы хәзер бирелә, 80 сумы акчалата, калганы әйбер белән. 600-нең 300-е алга бурыч булып языла. Нур Мөхәммәд тә, Шибай да шуңа ризалар. Шәрип ахун башта хуҗага карады. Кызың Биби Гөлбануны 300 сум мөгәҗҗәл, 300 мөәҗҗәл барлыгы 600 сум мәһәр бәрабәренә Мөхәммәд Закир бине Шихабетдингә риза булып бирдеңме? Карт, риза булып бирдем дип җавап кайтарды. Мулла кунак кодага борылды. Угылың Мөхәммәд Закирга 300 сум мөгәҗҗәл, 300 сум мөәҗҗәл барлыгы 600 сум мәһәр бәрабәренә Биби Гөлбану бинте Нур Мөхәммәдне риза булып алдыңмы? Шибай хатун күкрәк тавышы белән бөтен мәҗлес өстеннән гөрләтеп әйтте. Бәли, риза булып алдым, диде. Шаһитлар, ишеттегезме?
Хаҗиморат белән Вәлиморат ишеттек диештеләр. Ахун дәфтәрен ачып язды да, бу икегә кул куярга бирде. Булар иске мәптектә 4 ел гына ятып, бик күп таяк чыбык ашап чыксалар да, язу белмиләр иде. Берсе сәнәк тамга, икенчесе көрәк тамга салды. Кызның кияүгә бирелүе рәсми шуның белән бетте. Мулла дәфтәрләрен, кара каләмнәрен кире букчасына тыкты. Һәр туйда, һәр никахта шулай белә торып, кыздан барып сорамауларын ачык күрә торып, ике ялган шаһитның риза дип әйтүе буенча эш итүен уйлады. Ләкин озак тукталмады. Чалмасын төзәтте, йомшак юрганга тезләнеп утырды да, акрын танау тавышы белән «Әлхәмдүлилләһи, әлхәмдүлилләһи, әлхәмдүлилләһи ләзи әнникяхы сүннәти» дип никах хөтбәсен башлады. Бу гарәпчә иде. Бер кеше дә бер нәрсәдә аңламады. Тизрәк бетсә иде, тизрәк аш килсә иде дип теләп утырдылар. Ишеккә якынрак урнашканнардан бер мужик йокыга китте. Башы калгый башлады. Борыны әче-әче сызгырга тотынды. Аны төртеп уяттылар. Мулла үзенең меңгердәвен суза бирде. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Унынчы бүлек. Ирләр белән бер вакытта теге якта хатыннар мәҗлесе бара иде. Бөтен никахны алар да ишек аркылы ишетеп тордылар. Мулланың хөтбәсе буенча Фәтхия әби һич бер нәрсәдә аңламаса да үзен тыя алмады. Елап, үксеп, яулык белән туктаусыз күз яшьләрен сөртә-сөртә утырды. Үзен дә уйлады. Актык кызы икәнен дә, каты кайнанага китүен дә уйлады. Бәхетле булыр микән? Тәкъдирдә ни генә язган икән дип тә соранды. Шулар барлыгы җыелып килеп, аның карт күңелен йомшарттылар. Никах хөтбәсе беткәнче, хәсрәтле ана шул дулкыннар эчендә кайнады. Теге якта акча шалтырый башлау гына хатынны бу уйлардан чыгарды. Нурый карт каты куллы, саран мужиклардан санала. Ләкин бүген бик артык сынатасы килмәде. Каршы якның исемле Шибай Кантун булуы да, мәҗлескә бөтен кара юрганың зурлары җыелуда бераз сыкыратып, аның кесәсен киң ачтырдылар. Хөтбә бетеп, дуга кылынуга, ул табынга җәелгән зур ашъяулыкның бер башын читкәрәк кайрып куйды да, тезләнеп, хәзрәтләр алдына таба сузылды. Алдан әзерләнгән сәдакаләрен үзенең күптән, алдан билгеләп куйган исәбе буенча өләшә башлады. Никах укыган Шәрип муллага 3 сумлык яңа кәгазьне төртте. Бу инде саран нуры өчен бер дә аз түгел иде. Фәйзулла мәзиннең өлеше бу тирәнең бай туйларында да 50 тиеннән күп артмый иде. Юмартланган хуҗа аңар да 1 сумлык бер көмешне сузды. Бу аңа бик ярап калды. Аның хатыны ничә айлардан бирле туныма тышлык ал, кеше күзенә күренерлегем калмады, хәерче кебек йөрим дип, моның кылак итләрен ашый иде. Кергән бер сәдаканы дөньяның көндәлек хаҗәтләре йота барганга, моңарчы остабикәнең ул тавышыннан кытыла алмады. Ләкин менә бу атна эчендәге туйлар, никахлар, мәҗлесләр ул инде башка кирәк яракны бер якка ташлап, һәрбер кергәнне шул тышлыкка каратып җыя барырга уйлады. Тагы 2 никах бар. Алар 50 тиен бирерләр,
Аннан соң менә Сәлимә карчык үлем алдында хәл эчендә ята. Кичә дә Ясинга чакырдылар. Бүген иртәгә үләр. Аның фидиясенә кара башмакларын бирсәләр, мәзингә 1-3 тәңкә җыелыр. Менә шулай тартып сузып торгач, алдагы атнаның базарынча кирәк акча тупланыр. Шулай уйлап, мәзин 1 сумлык тәңкәне кесәсенә тыкты. Нурый тезләнгән көе кузгала биреп, чит мәхәлләләрнең муллаларына 1 сумнан, мәзиннәренә 50 тиеннән таратып чыкты. Тагы 2 фәкыйрь мәчет карты бар иде. Аларга да 5 тиеннән 2 бакыр төртте. Шуның белән бу зур эшен бетереп, аякка басарга өлгерә алмады, кияүнең атасы, өлкән кода сәдакага дигән акчалары өчен бишмәт кесәсенә тыгылды. Шибай карт заманында зурлык, байлык белән гомер итте. Башкорт эчендә кантун булып торган чакларында һәр кайда үзен өлкән тотарга, халыктан кадер-хөрмәт иттерергә гадәтләнеп калды. Башкорт җирләрендә кантунлыклар бетерелгәч тә ул, гәрчә элекке байлыгы кимсә дә, элекке дәрәҗә китсә дә, һаман да бөтенләй йыгылудан ерак иде. Иген белән, җир-су белән, умарта белән дөнья көтте. Электән бергә ашап, бергә эчкән урыс түрәләре дә бөтенләй ташламадылар. Кирәк чакта арка терәк булдылар. Инде сакалы аппак булып, яше 70-кә җиткән карт һаман да ил эчендә үзенең олылыгын саклап килә алды. Тирә-як тауларның авыллары бик ярны көяз дип, бик яр көязләре дип, бик ярлар кебек көяз дип мыскыллабрак сөйлиләр. Шибай картта да бу көязлек бар. Туйга килгәндә дә ул атларның, чаналарның, киемнәрнең, күчтәнәчләренең кеше алдында оятка калмаслык булуына бик тырышты. Үзенең бик кадерләп саклаган иң яхшы казакиларын киде. Читеген төзәттерде. Сәгать бавы өзелгән иде. Көмешче кияүеннән аны эшләтте. Каладан яңа казан кәләпүше алдырды. Никах хутбәсеннән соң сәдака өләшүгә дә бу туй өчен муеннан бурычка батуына карамастан бик нык әзерләнде. Хуҗа кыда үз эшен бетереп аякка басуга ул иң элек уң як кесәсенә тыгылды. Аннан 1 сумлык бөтен көмешләрне учлап алды да, башта Шәрип ахунга 2-не сузды, чит мәхәллә муллаларына 1-не төртте. Аннан сул кесәгә тыгылды, 50 тиенлек көмеш алып, Фәйзулла мәзингә бирде. Күкрәк кесәсеннән чыгарып, бүтән мәхәллә мәзиннәренә 30 тиен, 2 мәчет картына 5 тиенлек бакыр таратты. Сәдака артыннан бөтен мәҗлес күзен алмый карап торды. Һәр кем монда гаеп эзләүчән, чыккач гайбәт сөйләргә, көләргә әзерләнүчән була. Ләкин Шибайныкын ярыйсы таптылар. Тик Фәйзулла гына чын күңеленнән рәнҗиде. Үз эченнән көяз туңмас калтырар дигәннәре менә шул инде. Бу картның даны юккарак чәчелгән икән. Башка мәхәллә мәзиннәренә 20 тиендә җитәр иде. Әмма төп кыданың, кызның мәхәлләсендәге карт мәзинне чит мәхәлләнең иманнарыннан кимсетмәскә кирәк иде. Туңбаш мужик шул. Кантун булып ил таларга өйрәнгән, ә менә шундый нәрсәләргә өйрәнә алмаган дип озак әрнеп шелтәләде. Сәдакалар соңында бөтен мәҗлес кул күтәреп дога кылганда да, явыз шайтан аның күңленә һаман шул шелтәләрне сала торды. Ләкин бөтен мәҗлестә һичкем аның ички рәнҗүен сизмәде. Киресенчә, һәммәсе бик мактап, зурлап, һәр ике якка бәхет, мәхәббәт теләп, умарта кырты кебек гөш килеп сөйләшә, шаулаша башладылар. Шул шау-шу эчендә баягы шаһитларның яшьрәге Вәлимурат акрын гына торды, чикмән бүреген чабатасын киде дә, өндәүче Чыкыр Хәбиб йортында кияүдән никах сөенчесе алырга дип чыгып йөгерде. Монда мәҗлеснең аш-сулары башланды. Иң элек кодаларның ашларын, туй күчтәнәчләрен мәҗлескә чыгарып күрсәттеләр. Тупасрак, саграк тормыш белән көн иткән кара юргалар алдында көяз бик ярларының китергән аш-сулары чыннан да ис китерлек булды. Табынга сыйдыра алмый аптырадылар. Менә бусы өлкән кода Шиһабетдиннеке. Менә бусы
Әфтәх коданыкы, менә бусы Алтынбай коданыкы дип аты-аты чыгарылган әйберләр мәҗлес халкы алдында тау-тау булып иелде. Арада иң шәбе әлбәттә Шибайныкы булды. Аның майлары тулышып торган ике симез казы белән симез күркәсе, өсләренә каклар, җимешләр сибеп пешерелгән 4 зур ләвәш күмәче, кечкенә 4 тау кебек торган, өсте читләре кәнфит белән чәчәкләнгән зур 2 баллы бавырсагы, тагы әллә ничаклы оста әзерләнгән аш бүләкләре мәҗлеснең күзләрен уйнаттылар. Булар тирәсендәге бер батман ак кәрәзле бал, бер пот май, катлауланып килгән симез билдәмә, кадаклы яхшы чәй кебекләр инде бөтенләй югалып калдылар. Чынлап, хайран булып, карап, мактап һәрберенә «Ай рәхмәт, хай рәхмәт, бик зур килгәннәр, кызыбызга зур хөрмәт күрсәткәннәр икән. Хай рәхмәт, бик рәхмәт» дип туктаусыз шаулашып, мулла артыннан кул күтәреп дога кылдылар да кодаларның күчтәнәчләрен кире теге якка чыгардылар. Аннан инде мәҗлесне сыйлау өчен йорт хуҗасы Нурый картның ашларын бирә башладылар. Бусы инде Фәтхиянең һөнәрләре, байлыклары, тырышлыклары иде. Мәҗлес югары, түбән 2 табынга аерылды. Югарысында Фәйзулла мәзин, түбәнендә Хаҗимрат табынчылык кылдылар. Зур кызыл ашъяулыкны булар җәйде. Ишектән түргәчә сузылган тоташ салфетны булар таратты. Тәрликә кашык, тоз, борыч, икмәк, катык һәммәсе булар каравы белән кирәгенчә урнаштырылды. Иң элек 2 зур агач табакта өсте май белән капланган тыкмачлы шулпа чыгардылар. Чүмечләр туктаусыз әйләнде. Бер-бер артлы тәрликәләр зур табакка айырып торды. Тәрилкә кашык тавышы белән өй тулды. Тыкмач артыннан йомшарып пешкән симез билдәмәләр килде. Булар турамаган иде. Фәйзулла мәзин белән Хаҗимрат гаҗәп бер осталык күрсәттеләр. Тиз-тиз пычак уйнатып итне, бәрәңгене, салманы турап кызу кайнар шулпа белән өстәл әзерләп куйдылар. Икенче табынчы бүлә торды. Тагы тәрилкәләр табын уртасындагы сай таш табактан әйләнеп йөри торды. Тагы кашык, пычак тавышы белән мәҗлес капланды. Билдәмә артыннан симез каз белән симез үрдәк, аннан бәлеш, иң ахырдан никах ширбәте килде. Бу соңгыларда Фәтхия әбинең бөтен 30 ел хатынлык гомерендә җыйган барлык һөнәрләре чыкты. Бәлешне ашаганда мактап бетерә алмадылар. Тәме тәм, телеңне йотарсың. Төбе камыры кетердәп тора диешеп, зур таба төбендә тик оятлык кына калдырдылар. Ләкин аннан да бигрәк ширбәт булды. Төпчегем бит, актык кызым, актык туем дип тә уйлады. Бик ярлар үзләре хәерче булса да, көяз халык, гайбәтчел халык, гаепләп китмәсеннәр дип тә тырышты. Сабира кодагый бик телчән, бик шелтәчән нәрсә диләр. Аш суының июне юк, кызлары да шулайдыр дип яманларга урын таба алмасын дип борчылды. Шулай янды, көйде, бар белгәнен эшләде. Иң ахырдан менә рәхмәт төшкере, теге яңа гына кайткан үги килен мәрхәбә дә ширбәткә оста булып чыкты. Тукта, әнкәй, әз генә шикәрен өстик, бик әз генә чия суы кушыйк дип кайнаша торгач, хуҗа хатынның элекке әзерләнгәненә караганда да тәмлерәк ясап куйды. Мәҗлестә моңа авыз гына тидерделәр. Тәмләп эчәр генә йоттылар. Шунда да үзара: Фәтхия апаның кулы гаҗәп икән, телеңне йотарсың, шундый тәмле диешеп, өзлексез сөйләнеп, мактап, күтәреп шаулаштылар. Ширбәт алынуга 2 табынга 2 салфет җәелде. Һәр кем хәлле хәленчә бакырдан реле-ваклы көмештән акча салдылар. Тагы озаклап дога кылынды. Инде шуның белән никах мәҗлесенең төп өлеше тәмам булды. Түбәнге табындашларның күбе кузгалып, чыгар ягын карый башлады. Ләкин хуҗа буларны туктатты. Рөхсәтем юк. Яше карты һәммәсе чәйгә калсын диде.
Табакларны, тәрилкә, кашык, пычак, тоз, икмәк, борыч һәммәсен җыеп алдылар, яңа ашъяулык җәйделәр, чәй әзерләделәр. Гөжләп кайнап торган зур ак самавыр уртага утырды. Фәйзулла мәзин белән Хаҗимрат чинаякларны, бал майларны, хәзер генә табадан төшкән коймакларны, ләвәшләрне, кечкенә бәлеш, бавырсакларны тәрилкә-тәрилкә кунаклар алдына таратып, чәй ясый башладылар. Тагы чинаяклар, тәрилкәләр шалтырауы белән табыннар тулды. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Унберенче бүлек. Көтелмәгәндә килеп төшкән үги килен бөтен мәҗлес вакытында гаҗәп дәрәҗәдә кирәкле кул булып китте. Кайнанасы башта күрешеп, бер генә җылы сүз әйткәч тә, ул хәзер алъяпкыч бәйләп эшкә тотынды. Бозар дип курыкма, әнкәй. Мин анда аш-су эчендә күп кайнаштым, диде дә, хуҗа хатын өстендәге мәшәкатьләрнең яртысын үз җилкәсенә күтәрде. Фәтхия яхшы күңелле, юаш ана булса да, киленнәре белән гомере барынча килешә алмый йөдәде. Зур уллары Төхфәтнең хатыны Мәрфуга килен бик явыз телле, үз сүзле иде. Эшкә осталыгы булса да, әше сүзе, каршы әрләшү белән кайнанының җанына тоз сала торды. 10 ел шулай этле-мәчеле көн иткәч, энесе солдаттан кайтып өйләнгәнлегенә көттеләр дә, ата-ана белән талашып, бер нәрсәсез аерылып чыктылар. Тик ахырдан гына акрын-акрын ара төзәлде. Нурый аз-маз ярдәм иткәләде. Хәзер инде ата-ана ул килен булып катнашып, кунаклашып йөриләр. Шулай да бу Мәрфуга килен эшләп кинәндерми. Көе килгәндә бик әйбәтләп булышкалый. Бер нәрсә ярамаса, хәзер тырт-мырт итә дә, үпкәләп, әчетелләнә башлый. Уртанчы киленнең алай начар теле дә юк. Холкы да бик әйбәт. Әнкәй дип тыңлап кына тора. Ләкин аның кулыннан бер эш килми. Ул хәлле ата-ананың бик көтеп алган, кадерләп үстергән ялгыз баласы иде. Иркә үсте. Бер эшкә дә өйрәнмәде. Каты сүз дә күтәрми. Килен булып төшкәч, бу йортта берни белмәде. Орышсаң, нишлимсең, әнкәй, мине өйрәтмәделәр дип елый торган булды. Аның атасы кинәт үлеп китте. Йорт җире анасы кулында калды. Менә шуннан файдаланып, бу икенче улы Шәйгәрдан белән аның назлы иркә хатыны Нурыйны ташлап тегендә күчтеләр. Егет хатын анасының йортына керде. Назлы иркә килен Гыйзел Бәнәт тә кайнанадан котылды. Үз анасының канаты астына кереп яши башлады. Төп йортта хәзер Фәтхия кулында кечкенә улы Шәймәрдан белән аның хатыны Шәргыя эшлиләр. Бу килен сүзсез, талашсыз булып чыкты. Кара эшкә гаҗәп батыр. Ялан ындыр хезмәтләрендә, уракта, пишәндә, ашлык сукканда ирләр белән янәшә бара. Йортның һәммә мәшәкатьләрен, сыер савымы, сарык кәҗә караумы, кыш көне бозаулар, бәрәннәр имезүме, утын кертү, су ташу кебекләрме, көндәлек аш пешерү, самавыр кую, мич ягу, идән юулармы, һәммәсен җимереп эшли, белеп, тәмләп яратып эшли. Әмма инде әз генә нечкәрәк нәрсәгә барырга туры килсә, осталык кирәк булса, аның кулы туктый. Белүе дә юк, дәрте дә юк, кайгысы да юк. Фәтхия би үзенең бу киленен ярата. Безнең Шәргыя килен карар, Шәргыя килен белер, Шәргыя килен юнәйтер дип аңар сылтый тора. Ләкин
Кадерле әйберләрдә, кунак төшем, мәҗлес чорларында Шәргыя килен аның үзе уйлаган осталыкларын берсендә башкара алмый. Булар һәммәсе моңарчы кайнананың бер үзенә йөкләнеп килделәр. Менә бүген бу көтелмәгән үги килен генә хуҗа хатынның уң кулы булды да китте. Җитмәсә тагын, кайбер турыларда кайнананың үзеннән нечкәрәк, остарак та ясап куя. Туй мәшәкате моның кебек күп сүзле бер вакытында Мәрхәбәнең булай кул астына керүе Фәтхиянең өстендәге тавын җиңеләйтеп җибәргәндәй булды. Ул үзе өлгермәгәндә: "Мәрхәбә килен, мә моны тура, мәрхәбә килен, менә моның тозын кара, мәрхәбә килен, мичтәге бәлешләрне алырга вакыт түгелме" дип тапшырагына торды. Кодаларның күчтәнәчләрен күрсәтергә чыгарганда да, мәҗлескә аш-су, шулпа, бәлеш, билдәмә, кас, үрдәк, ширбәт, чәй, коймак, каймак биргәндә дә, һичбер эш Мәрхәбәгә киңәшсез, Мәрхәбәнең ярдәменнән башка үтмәде. Кайната йортына хур итеп куып чыгармасалар ярар иде дип килгән үги килен үзенең булай тиз эшкә ярап китүеннән иксез-чиксез шатланды. Күптән өйрәнгән, бик яраткан бу эшләр эченә тирән суга җибәрелгән балык кебек рәхәтләнеп йөзеп кирип китте. Ләкин тик бер генә нәрсә туктаусыз аның йөрәк тамырын кимерүдән туктый алмады. Уралдан, Алантаудан үз илләре Караюргага кайтып җиткәнче юл буенча Мәрхәбә белән Шәйхел киңәш кырып килделәр. Туры Нурый картка төшәргә булдылар. Ерактан килгән мусафирларны куып чыгармас, ил шелтәсеннән дә куркыр диделәр. Моның эчендә Мәрхәбәнең үзенең аерым исәбе булды. Кайната йортына кайтып төшәчәк, бүләкләр белән күңелләрен ауларга тырышачак. Аннан берәр чынаяк чәй эчеп, елашып, фатыха алгач, тиз генә үзенекләргә, авыл читендәге читән өйгә йөгерәчәк. Арайрак булса да, Алатауга сирәкләп хәбәр килгәләде. Анасы Мәргыя карчыкның авыруын, кылтамак чирен, эшенә аш үтмәвен, капкан бер нәрсәсе кире чыга торуын Мәрхәбә тегендә чагында ук ишеткән иде. Аннан шул кылтамак чире көчәеп, кибеп үлүен сөйләделәр. Хатын юл буенча исәп йөрткәндә, бу турыда да уйлады. Каберенә барып, Коръән укытырмын. Мәзин бабайны гына чакырып булса да, аш-чәй ясап, йылын уздырырмын дип өметләнде. Әткәсенең исәнлеге турында да хәбәр килә торды. Тик апасы Гөлйөземнең ире Мортаза җизнәсе хакында гына бер нәрсә дә ачык беленмәде. Апасы Гөлйөзем кайнаналары белән килешә алмыйча, ире югалгач, кире Чилем бабайга кайткан иде дип берәү сөйләде. Үзенә туган булган менә бу хәлләр, бу хәбәрләр, бу кешеләр Мәрхәбәнең йөрәгеннән бер минутта чыкмадылар. Фәтхия әби белән бергә аш-су эчендә кайнаганда, ул үз эченнән һаман: "Менә бусын гына эшлим, менә бусын гына юнәйтим, менә бусын гына битерим" дип китү ягын уйлаудан туктамады. Ләкин зур туй, өлкән никах мәҗлесе аны үзенә суырганнан суыра бирде. Бер эшкә икенчесе, өченчесе ялганды. Токмачка бәлеш, аңа билдәмә, аңа кас үрдәк, аннан ширбәт, чәй килеп тоташты. Тик менә ирләргә дә, хатыннарга да зур самавырлар бирелеп, чынаяклар шалтырый башлагач кына, ул инде түзмәде. Бик ялынып, Фәтхия әбигә карады. "Әнкәй", диде, "бик тиз әйләнермен, мин үземнекеләргә кайтып кына килим", диде. Хуҗа хатын гаҗәпсенү тулган күзләре белән үги киленгә борылды. "Ходаем, нинди гынах булды. Шәвәли коданы никах мәҗлесенә чакырырга онытканбыз бит. Менә Ходаем, үзең кичерә күр" дип ялчы фәкыйрь Чилем бабайның читтә калуының гаебен капларга тырышты. Мәрхәбә эшнең бу ягына кагылмады. Ул Нурый белән Чилем бабай арасында алай мәҗлескә чакырышып, кодалык күрсәтү кебек хәлләрнең була алмавын ачык белә иде. Тизрәк ычкыну юлын карады. Бер юлы йомшарып киткән Фәтхия үзенең мәҗлескә чакырылмаган кода-кодагыйлары өчен дип бер ашъяулыкка пешкән итләр, кисәкле бәлешләр сала башлаган иде. Килен моңа да риза булмады. "Хәзергә кирәкми, әнкәй. Менә минем алып кайтканнарым да әзмәз бар" дип бер төенчекне култык астына кыстырды да чыгып йөгерде. Бураннан соң җир-күк хәл җыярга туктагандай күренде.
Йырақ йылдызлар, салкын һава эченнән тагы да яктырак янган бриллиантлар, алмазлар булып күз алдында уйнадылар. Мәрхәбәнең битен, колагын кичке салкын шиметеп алды. Ул бер нәрсәгә дә карамады. Зур урамнан сулга, кечкенә тыкрыкка борылды. Анда юл да, сукмак та юк иде. Көннәр-төннәр буенча яуган йомшак карны йырып, урыны белән бөтенләй чума-чума арткы кечкенә фәкыйрь урамга чыкты. Тагы шундый ук юлсыз, сукмаксыз барып, авылның читенә җитте. Тирә-як кар диңгезе. Тирән, ак, йомшак көрт һәммә нәрсәне каплап ята. Тик ара-тирә абзар башлары, биек кые баганалары гына күренәләр. Менә бер калку. Шуннан куе ак төтен чыгып, салкын тыгыз һавада аз гына да җәелмичә, таралмыйча, зур калын багана кебек туры күккә менеп тора. Хатын юл тапмады, тар сукмакны да югалтты. Ләкин бу аңа гади әйбер иде. Төенчеген кочаклады, итәкләрен төреп тотты да, өйнең элекке төзелешен исәпләп, чама белән аның ишегенә таба шуышып төште. Һәм ялгышмады. Бөтен тирә-якны күмеп киткән көрт өйнең ишеге стенасы буйлап ярты аршын киңлегендә бушлык калдыра икән. Шуның белән ишек буен тапты. Читән ишекне эчкә этәреп җибәрде. Үзе чылан үтәсеннән эчке ишекне эзләп тапты. Аны да этәрде. Яртылай җир астына казып салынган җир идәнле, карындык тәрәзәле, балчык белән сыланган читән стеналы өйгә барып керде. Ярым караңгы иде. Почмактагы сәкедән берәүнең ыңгырашканы ишетелде. Мич алды кызгылт ялкын белән яктыртылган. Анда йыртык күлмәкле, ябык бер хатын белән 7 яшьлек малай утта кызыналар. Кинәт ишек ачылып, өсте башы бөтенләй кар белән сырылган, кулына төенчек тоткан кеше килеп кергәч, ябык хатын башын күтәреп карады. Кем ул дип сорады. Кунак якын ук килде. Өзгәләнгән тавыш белән, әткәй каясың дип апасы Гөлйөземгә ташланды. Кечкенә малайны ашыгыч сөйде. Шул ук вакыт сәкедән ыңгырашкан авыру кузгалды. Мәрхәбә, балам, син түгелме дип башын күтәрде. Иске чикмәне белән капланып торып утырды. Бу Мәрхәбәнең атасы Шелем бабай, Шәвәли карт иде. Кунак хатын әткәсенә килде. Аның битләрен, кулларын күз яше белән чылатып бетерде. Әткәй, әллә авырыйсыңмы? Нишләп ятасың булай диде. Карт иске кипкән тавыш белән өзеп җавап кайтарды. Ятмый нишлим, кызым. 60 ел эшләдем бит. Мин эшләмәгән нәрсә калды дисең? Шул җитмиме диде. Аның тәне ябыгып кипкән, битендә, маңгаенда аз гына да ит, май әсәре калмаган. Карт ябык тире каралып, саргайып сөякләренә ябышкан. Эре кара тамырлары кулларында, битләрендә вак кара йылан балалары кебек сузылып капланганнар. Шулай да аның тәнендә тереклек куәте сүнмәгән иде әле. Чикмәнен җилкәсенә салды, тәмәке янчыгы белән чилемен алды да мич алдына яктыга килде. Ярар диде. Күрмичә үләрмен дип кайгырган идем, кайттың диде. Сүзне кылтамак авыруыннан үлгән карчыгы Мәргыя әбигә күчерде. Менә диде. Анаңның да башка сүзе булмады. Йылады да сине сагынды. Йылады да сине сагынды. Шулай йылап аяк сузды диде. Үзе янчыгыннан яфрак тәмәке чыгарып чилемен тутырды. Мичтән утлы салам алып яндырды да, кунак кызы белән сөйләшә төтенләп тарта башлады. Ул быел җәй күрше урыс авылында Сашка дигән урыс крестьян байның кыяр кәбестә кавын бакчасын карауыллаган иде. Шунда чәчелгән тәмәкенең яхшысын сайлап, кояшта киптереп эшләде. Ашарга беткән, ягарга салам да тапмый туңып утырган чак күп булды. Ләкин шул җәйге байлык тәмәке өзелмәде. Эш ачлыктан бик бора башлаган чакларда ул үзенең иске дусты Чуаш Емельян бүләк иткән чакма ташын чыгарып, чилем кабызып тарта. Шуның белән карын бераз тынычланып киткән кебек була иде. Ул яшьрәк заманда
Мәсәйлебаш дигән чуаш авылында бер карт чуаш байында 14 ел ялчы булып торды. Бу чилемгә шунда өйрәнде. Аңа картлар да, мулла мәзин дә бик әйтеп карады. Ташламыны диделәр. Ул колак салмады. Кешедән яшермичә үк тарта торган булды. Шуннан аңа балалар Чилем бабай дип ат та куштылар. Моңа аның аз гына да исе китмәде. Рәнҗергә дә уйламады. Балалар бит, әйтсәләр әйтә бирсеннәр. Карт белән бергә аның 2 кызы башта аннан йолкып, моннан йолкып, бар әйбердән икенчегә сикереп, күп нәрсә өстеннән үтеп сөйләштеләр. Шул сүзләр арасында кунак хатын Мәрхәбә үзенең төенчеген чиште. Иң элек кызыл киҗеле ашъяулык чыгарды. Аннан пешкән зур казылык, майлы күмәч, бик зур бодай икмәге алды. Буларны күреп малайның күзләре ут булды. Бирәм икән дип йотылып катты. Гөлйөзем мич буеннан иске нәзек чалгы пычагы алып, Мәрхәбәгә тоттырды. Кунак зур бер телем күмәч белән берничә кисәк казылыкны малай алдына куйды. Ләкин бу ышанмады, аптырап әнкәсенә карады. Ябык хатын елмаеп улының аркасыннан сөйде. Курыкма, ал балам. Ят кеше түгел, синең апаң бит бу диде. Бала тиз-тиз алды да ашыгып ашарга тотынды. Зурлар арасында озын-озак сүз китте. Ябык, кайгылы Гөлйөзем өзелеп-өзелеп үзенең солдатта югалып калган ирен сөйләде. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Уникенче бүлек. Кара юргада ул чакларда йылкылар өчен көтү ясау гадәте бар иде. Ат көтүчесе Усман дигән егет Гөлйөземнең күңелен бик яшьли сихерләде. 2 ел йөргәч, шуңа кияүгә чыгып куйды. Шәвәли карт әйтте: "Ашыкмау кирәк иде кызым. Солдат буласы бар бит. Ул китеп барса, бала белән калсаң нишләрсең?" диде. Ләкин кыз моңа карамады. Карарга җае да булмады. Бу вакыт аның карынында Усман егеттән 4 айлык баласы бар иде. Солдатка китеп барса, ни хатын түгел, ни кыз түгел кебек уртада калудан курыкты. Илдә чыпчык үлми дигәннәр. 4 ел түзәрмен әле дип уйлады. Шулай уйлап иргә барды. Өйләнешкәч үк үзләре кебек бер ярлыга өйдәш керделәр. Буларның иманасы да, җире дә, урманы да, болыны да, кагарга бер казыгы да, мал дияргә бер сукыр тавыгы да юк. Ләкин дөнья җимертеп эшләргә 2 пар таза кул гына бар иде. Шуның белән тормыш кырырга керештеләр. Кыш ничек тә үтәр, бер җәй баярга урак печән эшләсәк, көзгә кечкенә өй сала алырбыз. Икенче җәй ат арба алырбыз. Өченче җәй үзебез ашлыкны күбрәк чәчү ягын кайгыртырбыз. Менә шулай акрынлап аякка басарбыз дип исәп йөрттеләр. Ләкин җил бераз кире яктан исеп куйды. Өйләнешкән көздә үк егетне гаскәр хезмәтенә алдылар. Ул зур буйлы, таза гәүдәле, карасу күзле үткен ир иде. Флотка эләкте. Патша тора торган каладан ерак түгел бер диңгез бар икән. Шунда сугыш кораблары йөриләр икән ди. Усманның беренче хат хәбәрләре менә шуннан килде. Җыен урыс арасында мин бер үзем дигән. Үзебезчә яздырырга кеше юк дигән. Миңа да урысча гына яздырырсың дигән. Гөлйөзем бу хатларны алгач, укытырга кеше тапмый аптырады. Авылда атнага бер тапкыр базар була. Шунда күрше авылның яшь учителе Шакир Мирза дигән берәү килгәли. Хатын шуны сагалап торды.
Шуңардан ялынып укытты, шуңардан ук ирене хат та яздырды. Йыллар үтте, инде кайтыр чагы да якынлашып килә иде. Менә бер вакыт хәбәр-хәтәр киселә. Жәй, көз, кыш, яз бер-бер артлы кичәләр. Усман үлеме, тереме? Диңгезгә баттымы? Балык йоттымы? Һич бер нәрсә билгеле түгел. Кайгы хәсрәттән кая ташланырга аптыраган гөл йөзем нишләргә белми башын югалтты. Бераздан бер сүз таралды. Усман белән бер калада хезмәт иткән урыс егете кайткан имеш. Ул белә имеш, диделәр. Хатын кечкенә баласын алды да, шуны эзләп күрше авылга китте. Солдат тиз табылды, ләкин ул татарча белми. Хатын урысча бер сүз дә әйтә алмый. Бер нәрсә сөйләшә алмыйча кире китәргә тотынганда, бик ярның бер 40 тартмачы татар сәүдәгәре туры килде. Ул азмас урысча сукалы икән. Егет шуны кычкырып чакырды. Безгә тылмач бул диде, үзе күргән белгәнен сөйләп бирде. Кырлайчы татарның урыс солдат егет теленнән алып хатынга аңлата алганы шул булды. Бу урыс Усман белән бергә солдатка алынганнар, бергә хезмәт иткәннәр. Ел тулып, котылыр вакыт җиткәч, бергә кайтырга дип дәртләнеп йөргәндә, тегене тотып ябалар. Нәрсә өчен? Һич бер ни белмим ди. Хатын бу зур бәхетсезлектән елап, шишенеп, акылдан язып кайтты. Эшнең башын, ахырын, үзәген белә алмый мие, йөрәге әрнеде. Шәвәли карт үзе моңа катнашып бакты. Белгән күргәннән сорашты. Ләкин төпле бер әйбер чыгара алмады. Тик теге эт авыз урядникның гына исерек баштан базарда сүгенеп утырганын сөйләделәр. Әйтә имеш ди. Шелем картның кияве Усман да бик сикренгән иде. Анда кирәген биргәннәр үзенә дип әйтә имеш ди. Ике бызауга кибәк айыра алмаган башы белән ул маңкамалай, анда патшага каршы матрослар тузагына барып капкан имеш дип әйтә ди. Менә шулар белән 7 кеше арасында Усманны да тотып япканнар имеш дип әйтә ди. Анда дип әйтә ди, тау өстендә 4 почмаклы таш кыйма бар имеш. Шуның бер почмагында мылтыклы солдат тора имеш. Кеше якын килсә, сорамый нитми ата имеш дип әйтә ди. Бу кыйма эчендә тагын шундый бер таш кыйма бар имеш. Аның да 4 почмагында мылтыклы 4 солдат тора имеш. Моның эчендә тагы кыйма, тагы 4 солдат имеш. Менә шуның эчендә калын стеналы, биек сары таш булат бар имеш. Шуның кечкенә тәрәзәләре бар имеш. Булар бары да беләк калынлыгы тимерләр белән кыршалган имеш дип әйтә ди. Усманны менә шул тимерле тәрәзә эчендә бер бүлмәдә бер ялгызы тимер быгауларда саргаеп кибеп утырганын күргәннәр имеш ди. Аннан соң ди, 7 кешене бер юлы алып чыкканнар да имеш ди, таш кыймага терәгәннәр имеш ди. 40 солдат бер юлы 40 мылтык төзәп, бер юлы атканнар имеш дип әйтә ди. Урядник әйтәдер ди, мин аңа монда чакта да әйттем дип әйтә ди. Син егет чамалап маташ. Бер эләгерсең илләмәгәр, нык эләгерсең дип әйттем мин аңа дип әйтә ди ул. Минем сүземне колагына да элмәде дип әйтә ди. Тол хатын гөл йөзем белән Шәвәли карт бу авыр язмышны озаклап, кабатлап сөйләгәндә, мәрхәбә һаман күзеннән яшен сөртә утырды. Шуның белән бергә төенчеген бөтенләй шишеп, аннан бүләкләрен чыгара торды. Иңлек атасына бер калын бишмәтлек белән сырырга 2 кадак дөя йоны бирде. Кечкенә малайга түбәтәй, бишмәтлек, апасы гөл йөземгә күлмәклек, тагын шундый нәрсәләр ләште. Буларны күргәч, карт шилемен бер якка ук куеп, кызына гаҗәпсенеп карады. Нәрсәләр бу чаклы? Әллә анда ирең кеше суеп мал җыямы дип көлде. Кунак хатын Уралда, Алатауда үзләренең ничек көн итүләрен, кәсепләрен, чана табаннарын, биятләрен, тугымнарын сөйләде. Дәртләнеп андагы курайларны, кымызларны, җәй тауга чыгуларны тезеп китте. Ләкин ахырын көтелмәгәнчәрәк бетерде. Шулай да диде, монда кайтыр идек. Кара юрганы бик сагынабыз, җирнең ямен тапмыйбыз, суның тәмен тапмыйбыз диде. Гөлйөзем ялгыз фәкыйрь тормыштан бик йончыган иде. Сеңлесенең бу якка тартылуы аңа бер иптәш бирер кебек булды. Сагынсаң нәрсә тора,
Жиында кайт, диде. Мәрхәбә актык серен ачты. Сөйләмә, апа. Кайтыр идек, бик кайтыр идек. Ирем әйтеп тора. Атай фатиха бирсә, җиреннән әзрәк өлеш чыгарса, бик кайтыр идек, ди. Аңарчы тик сабыр утырган карт кинәт хыйхылдап көлеп, кулларын җәеп җибәрде. Эх, менә инде исәп. Җаны бугазына килсә, яртылай гүргә керсә, анда да ул Нурый, эттән бер адым җир ала алмассың. Мин аңарда 7 ел ялчы булдым. Җилкәм чиләнгәнче эшләдем. Актыкта тиәремне басып алды. Кигән чикмәнемне суеп алды. Менә кем ул синең кайнатаң. Шәйхел тиле икән. Юк исәп белән йөрмәсен. Бирмәс, диде. Карт тагы эчкәрәк китеп, кыска ачы сүзләр белән Нурыйны сүгә башлаган иде. Ишек ачылды. Анда байның ялчысы ябык яшүсмер Мифтах килеп керде. У, Шәвәли бабай, үзеңне керт басып бетергән бит. Чак таптым. Кунак җиңги, әйдә сине Фәтхия әби чакыра, тиз генә килсен, ди. Аннан ди мин үзем аны теләсә ат белән илтеп куйдырырмын, ди. Гөлйөзем чиләк белән кар кертеп, чәйгә эретер өчен казанга салды. Кунак сеңлесе китергән күчтәнәчләр белән улын, атасын сыйларга әзерләнә калды. Мәрхәбә яңадан киенде дә, сез йоклаганчы килермен әле дип, яшь ялчы белән бергә чыгып китте. Карга бата чума Нурый картның туйлар, кодалар кайнаган йортына кайттылар. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Унөченче бүлек. Бар киленкәем, тиз кияү бүлмәсен кара. Минем кулым тими, әдәм алдында оятка калырлык була күрмәсен берүк. Фәтхия карчык үзенең кунак киленен шулай каршылады. Мәрхәбә булай үз итүгә эченнән бик шатланды. Кайнанасының һәрбер йомышы, һәрбер шелтәсе аның бу йортта аяк баскан туфрагын ныгыта кебек булды. Аталарыннан кар йөреп кайту белән хуҗа хатынның мондый зур эш тапшыруы аның башын күтәрде. Ул тиз-тиз йортка чыгып, кияү бүлмәсенә йөгерде. Түбән оч Хәмид дигәннең Нурый картка бераз бурычы бар иде. Шул ярлыланып бетеп, авылдан өмет өзеп, үзенең эшләп йөргән җиренә, агач заводына бөтенләй күчеп китте. Башкача түли алмагач, Нурый аның өен басып алды. Зур түгел, барынча нык кына булып чыкты. Шибайдан яучы килеп мәһәр акчасын алгач та, карт башкалар кебек кияүне кышкы чилләдә салкын келәткә ябарга ошатмады. Нәселле затлы кешенең баласы бит дип, менә шул Хәмидтән калган өйне тиз генә төзәттерде. Кыз белән кияүне никахтан соң шунда ябарга әзерләделәр. Кайнананың әйтүе буенча, Мәрхәбә ашыгып килеп кергәндә, өй әйбәт тазартылган, җылынган, җыештырылган, үзенчә чибәрләнгән иде. Ләкин хатын яратып бетмәде. Кияү бүлмәсенең тагы да матуррак булуын кирәксенеп, эшкә тотынды. Назлы килен Гыйзелбәнәт белән матур җиңге Мәфтуха шунда кайнашалар иде. Мәрхәбә үзенең килендәшләренең эшен яратмыйча, кинәт хәтерләрен калдырырга теләмәде, берәмләп башлады. Иң элек шунда файдасызга аяк астында буталып йөргән назлы килен Гыйзелбанатны моннан матурлап куды. Иркәкәем, син Гөлбану янына бара күр. Никах той көнендә кызлар башларын югалтучан булалар. Ни кияргә, ничек бизәнергә белми йөдәп бетәләр. Син аңа булышырсың, диде. Берәмләп санап өстәде. Киясе күлмәген карый күр. Алымы, гөлеме килешер, шунысын сайларсың. Шәшен үзең тара, үзең ипләп үр, чулпыларын үзең ипләп так. Йөзекләрен, беләзекләрен, алкаларын үзең кидер.
Алтыны бармы, көмешеме, үзең карарсың, битенә кершәнне үзең як, иннекне үзең сөрт, сөрмәне үзең тарт, югыйсә каушап, калтырап бетәр. Йылый күрмәсен, уен көлке сөйлә диде. Гыйзелбанат чит киленнең болай өйрәтеп маташуына бер дә гырләнмәде. Шелем карт кызы буларны кайдан белеп бетерде икән, теле телгә йокмый, сайрап кына тора әле баса дип гаҗәпсенде генә. Үзе киенү, ясану эшләрен бик яратканга, бик теләп, кайын сеңле Гөлбануны кияү өчен, зифаф өчен әзерләргә йөгерде. Матур җиңги Мәфтуха белән икәү генә калгач, үги килен сорады. Каясың Гөлбануның бирнәләре? Күптер бит. Зур өйдә кунакларга тыгызлый дип, кызның бирнәләре, ишәнчекләре белән тулы ак калайлы зур 2 сандыкны монда, кияү бүлмәсенең ишеге төбенә күчереп куйганнар иде. Мәфтуха күрсәтте. Нигә булмасын? Менә 2 сандык тулы диде. Яшерен ачкычларны тартып чыгарды. Ачтылар да актарырга тотындылар. Монда чыннан да бөтен крестьян байлыгы иде. Нурый үзе дә сукрана булса да, яз, көз, һәр базарда диярлек төпчек кызының тегү-чигүләре, киндерләре өчен кирәк җепне, җитенне, киҗе мамыкны, буяуны, дебетне алып бирә торды. Ул киреләнгән, саранланган чакларда Фәтхия карчык яшерен йомырка сатып, яшерен иген сатып җыйган яшерен акчаларына кызының бирнә кирәкләрен җиткерергә тырышты. Гөлбану 14 яшеннән алып һәр яз берничә ай киндер сукты. Үзенә булачак кияүнә сөлгеләр, ашъяулыклар, күлмәкләр, чаршаулар, чыбылдыклар әзерләде. Кайнанага, кайын сеңелләргә, кайнишләргә бүләкләр ясады. Җир ачылып үлән кипкәч, буларны үзе кебек кызлар белән елга буенда, яшел чирамдә, кояшта киптереп агартты. Аннан җәйге кичләрдә иптәшләре белән җыелып тукмадылар. Көз-кыш килсә, тегүгә, чигүгә, каюга утырды. Мамык шарфлар, шәлләр бәйләде. Менә шулай итеп, 17 яшенә кергәндә, кызның ишәнчеге, бирнәсе бик бай булып әзерләнеп җитте. Мәрхәбә, мондый эшләрдә бик күп кул җылыткан хатын кебек, 2 сандыкны бер юлы ачып ташлады да, кочагы белән әйләндерә башлады. Иң элек матур эшләнгән тәрәзә пәрдәләрен тартып чыгарды. Матур җиңги кыенсынды, бераз уңайсызланып елмайды. Без дә үлчәп карадык та, булар зурлар шул, килмиләр диде. Мәрхәбә җиңелмәде. Киленкәем, инә белән җеп тап, 1-2 урыннан чәнчесәң тора бирер. Мондый ак әйбердә беленми ул диде. Тәрәзәләргә үлчәде дә, атлап берничә чәнчте. Вак кадаклар белән чүкеш, нечкә җеп таптырды. Шулай юнәйтеп, 4 тәрәзәгә бу пәрдәләрне кырып җибәргәч, өйгә икенче төсүк кереп киткән кебек булды. Мәфтуха бу кунак килендәшенең уңган кулыннан аз гына да көнләшмәде. Гөлбану өчен, аның бүлмәсенең матурлыгы, кияүгә охшарлык төзелүе өчен ул йылан авызыннан зәһәр эчәргә риза кебек иде. Бик яратты, балалар кебек очынып куанды, кычкырып мактады. Мәрхәбә туктамады. Тәрәзә пәрдәләре килешеп урынлашкач, стеналарда ямсезләнеп эленгән сөлгеләрне берәм-берәм тартып төшерде. Тагын бирнә сандыкларында актарнырга тотынды. Туктале диде. Ак җирлек өстенә зәңгәр белән кызыл белән эшләнгәннәре юкмы? 5 кире белән сугылып, озын чук салындырган киң сөлгеләр юкмы? Тукта, күк өстенә кызыл, кара өстенә яшел төшергәннәр табылмасмы? Шулай сөйләнә эзләгәннәрен таба торды. Һәрбер тапканын чыгарып сала бирде. Тәрәзә башларына, 2 тәрәзә араларына тагы кадаклар кактырды. Тагы җепләр үткәрде. Шулай өйнең бөтен ялангач стеналарын киҗеле сөлгеләр, чигүле намазлыклар белән бизәп бетерде. Кияү бүлмәсе ак, кызыл, кара, яшел, саргылт зәңгәр, күгелҗем кара, сыек миләүшә төсләре дулкыны эченә батты. Матур җиңги карап тоймады. Гөлбану өчен шатланып бетә алмады. Мактый, ятакка килеп тотындылар. Монда эш начар түгел иде. Киң агач ятакның өстенә тау-тау өелгән түшәк ястыкларны, мендәрләрне яңадан кабартып җәйде. Юрганны түбәнрәк салындырды.
Кижеле япманың кызыл төстәгесен ак белән алмаштырды да, кечкенә мамык мендәрләрне өскә күпертеп куйды. Түрнең сул ягында сәке бар. Хатын әйтте, бу кыйлбәтсез тупас нәрсә урынына матур гына, җыйнак кына өстәл белән ике генә урындык куйган булсалар, нинди шибәр буласы икән. Инде алмаштырып торырлык вакыт калмады. Нурый картның тискәрелеге шул дип тиргәнә, киез өстендәге йорт эше чуар паласны сәкенең читенәчә салындырып, киңәйтеп җәйде. Аның өстенә юрганның шибәррәген алып түшәде. Стенага таба терәп, тар корама юрганнар япты да, ике кечкенә мамык мендәрне кабартып почмаккарак куйды. Мәфтуха буларга да сокланып карады. Җәннәт кебек булды бит, инде шул җитәдер дип уйлады. Ләкин үз алдына, үз башына дөнья көтеп, Алатауның туйлары эчендә кайнаган мәрхәбә әле һаман канәгатьсез иде. Килендәшкәем, каясын Гөлбануның чаршаулары, чыбылдыклары диде дә, җавабын көтмичә үк бирнә сандыгына тыгылды. Эзләгәннәрен бер-бер артлы тартып алды. Тагы тиз-тиз кадаклар кагып җеп үткәрделәр. Чыбылдык кияү белән кызның ятагы өстенә менеп асылынды. Монда бөтенләй айрым йокы бүлмәсе кебек, наз иркәлек бүлмәсе кебек аулак булып китте. Зур кижеле, кызыл чаршауларның берсен мич алды яныннан каршы стенага тартып, өйне түрдән ишеккә таба аркылы бүлделәр. Кергән кеше дә туры урынны күрми. Ишек ачу белән суык һава да түргә, кияү белән кызга бәреп бармый. Үзе шибәр дә чыкты. Булар шулай ашыгыч рәвештә кияү бүлмәсен зиннәтләп бетереп барганда, теге ябык яшүсмер ялчы Мифтах килеп керде. Кунак җиңги, сиңа Фәтхия әби әйтте, тегендә өндәүче Чыкыр Хәбиб йортында кияүнең атын җигә башлаганнар инде дип әйтте. Бик нишкәләмәсеннәр, тизрәк булсыннар дип әйтте диде. Үзе чыгып китте. Ул арада назлы иркә килен Гыйзел Бәнәт үзенең кайын сеңлесе Гөлбануны теге өйдән курчак кебек ал кызылга киендереп, битләренә кершән иннек ягып, күзенә сөрмәләр тартып, алдына, артына чалдыр-чылдыр тәңкәләр тезеп, бу өйгә таба китереп җиткерде. Мәрхәбә башка берәүне дә кертмәскә дип ишекнең киләсен элде. Үзе иркәләп сөеп, кызның өстендәге сырма бишмәтен салдырды. Түргә лампа утына якын куеп, курчак караган кебек Гөлбануны әйләндереп карады. Матур җиңгинең күзләрендә шатлыктан нур уйнады. Ул үзенең кайын сеңлесен оҗмахтагы хур кызы кебек, сарайдагы хан кызы кебек шибәр тапты. Һәммә нәрсәсен аерым мактап, туктаусыз сөйде, сөенде. Мәрхәбә дә яратты. Тик бер генә нәрсә аның эчен пошырды. Кызның күзләрендә, битендә аз гына елау изе бар. Бу бераз гына бозып тора. Моны үзенә әйтмәде. Өстендәге алсу күлмәген, беләге тулы беләзекләрен, башындагы кызыллы-яшелле зәңгәр шәлен, күзендәге сөрмәсе белән бит алмасы өстендәге кызыл иннеген яратып карады. Матур, барысы да бик матур, бик килешле, бары да кыйып куйган кебек диде. Гөлбану бу мактаудан күңелләнде. Үзенә сокланып карап, көзге алдында әйләнде. Күзенә, битенә елмаю чыкты. Шуның белән баягы елау үзе бөтенләй югалып ук китте. Шул минутта тышта капка төбендә бик каты гөрс-гөрс иткән тавыш бу кичкенә өйнең тәрәзәләрен чылтыратып җибәрде. Гөлбану куркып агарынды, егыла язып җиңгәсенә тотынды. Тагы бер тапкыр аттылар. Шуның белән бергә йортта ирләрнең, бала-чагаларның кычкырынулары, шау-шулары көчәйде. Булай таба килгән кебек булды. Шул шау-шу эчендә мылтыкның каты тавышы белән өй тагы бер тапкыр дер селкенде. Чананың кар өстеннән шаш-шуш итеп кияү өенә килеп туктаганы ишетелде. Кызның кыты очты. Тез буыннары калтырап, чаршауның эч ягына сәке читенә утырды. Матур җиңги Мәфтуха аның биленнән кочаклап тотты. Куркудан, каушаудан йөрәге чыгарга барган, бөтен тәне дерелдәп торган кызның яныннан китмәде. Тышта ишек төбендә тавыш күбәйде. Малайлар кияү белән сатулашырга тотындылар. Эчтән бикле ишекнең келәсенә кулын салып, вакыты җиткәч тиз ачып җибәрергә әзерләнеп,
мәрхәбә бусагада торды. Тышкы яктан малайлар һаман киреләнделәр. Жизни, ишек бауы 1 акча, безнең апай 1000 акча дип, кулларына бирелгән 20 тиенлек көмешкә риза булмадылар. Тыш яктан ишек бауын җибәрми тордылар. Кияү тагы берәр көмеш салды. Балалар һаман усалландылар. Шул ук сүзне кабатладылар. Жизни, ишек бауы 1 акча, безнең апам 1000 акча. Егет 3нче тапкыр бирде. Малайлар шатлыктан сикерешеп чаптылар. Кияү ишек бауын тартып җибәрде. Эчтән кунак килен келәне ычкындырды. Өйгә зур толыплы, кама читле, бүрекле, таза бер егет керде. Аның белән бергә үк кияү егете, тагын берничә яшүсмер керделәр. Тыгызланып җыештырылган, зиннәтләнгән кечкенә өйдә урын җитмәде. Закир кияү гадәт буенча каршы алган җиңгиләр белән исәнләште дә сәкегә утырып дога кылды. Өйдәгеләрнең һәммәсе аның белән кул күтәрде. Урын тапканнары утырды, тапмаганнары чүгәләде, сөялде. Дога шулай тәмам булды. Шуның белән кияүне зата кергән егетләрнең, ирләрнең эшләре бетте. Үзләренең өлкән бурычларын үтәгән кебек, һәр ике якка күп бәхет, тигез мәхәббәт теләп чыгып киттеләр. Өйдә кияү, кыз, 3 җиңги калдылар. Мәрхәбә осталык белән булышты. Егет аның ярдәме белән зур толыбын салды. Бүреген алып сандык өстенә куйды. Башындагы Казан печән базары эше матур калын укалы кәләпүшен төзәтеп киде. Шул ук вакытта чаршауның ич ягыннан Мәфтуха килен үз алдына дер-дер калтырап торган Гөлбануны алып чыкты. Егет белән кызны күрештерде. Бу аларның үз гомерләрендә беренче очрашулары, беренче күрешүләре иде. Яшь бикәч, бераз каушый төшеп, үзенең битеннән шәлен ачкач, егетнең күңелендәге барлык шикләре югалды. Ул бер карауда яратып китте. Алдан өйрәткән барлык гадәт йолаларны онытты. Зур кулы белән кызның аркасыннан алып, үзенең күкрәгенә кысты. Гөлбануның башыннан, шәленнән үбә башлады. Агалары, җиңгәләре, яңа өйләнгән иптәш егетләре туйга китәр алдыннан Закирга бик күп нәрсәләр өйрәтеп маташтылар. Өлкән җиңгәсе Мәрфуга кат-кат укыды. Бәхетле булыйм, хатыннан уңыйм дисәң, диде. Кыз катына кергәч, кәләшең белән күрештә 2 рәкъәгать намаз укы. Бу борыннан килгән йола, диде. Егет йылына 2 гаиттән башка вакыт сәҗдәгә ятканы юк иде. Бу киңәшне җилкәсен кашыбрак тыңлады, шулай да үз эченнән булдырып булса тырышып карарга кирәк дип исәпләп карады. Ләкин Гөлбану катына кереп, кызга кавышкач, моны бөтенләй хәтереннән үк чыгарды. Һәр кайда билбау, чолгау белән бик азапланалар. Закирга бу турыда да күп тукыдылар. Шул ук өлкән җиңги Мәрфуга колагына кисеп кирде. Хатының балавыз кебек булыр, аягыңа олтан булыр, йөргән җиреңә туфрак булыр, диде. Нечкәләп өйрәттеләр. Егет кыз катына барганда үзенең билбавын да бик чуалтып бәйли. Очларын әдәм табалмаслык иттереп яшереп куя. Кияүен шишендерә башлагач, яшь бикәч билбауның очын таба алмыйча, тапкач ычкындыра алмыйча газап чигә. Шуны да шиша белмисең булдыксыз, дип, егет үзенең яшь кәләшенең яңакларыннан уңлы-суңлы чапкаларга ут чыгарырга тиешле. Чылгауны тыгызлап урый, читекне-итекне тыгызлап кия. Кыз буларны чыгара алмый азаплана. Тагы шелтә, тагы уңлы-суллы чапкалау, тагы яңаклау. Булар инде гади әйберләр иде. Ләкин булай якыннан гомерендә беренче тапкыр мондый яшь, чибәр кыз күргән егет аларны да онытты. Билбауны үзе үк шишеп ташлады. Өйрәтелгәннәр хәтеренә дә килмәде. Ул арада җиңгиләр түрдәге сәкегә чәй әзерләп, гөжләп кайнаган самавырны кертеп куйдылар. Майдан, балдан, ләвештән, вак бәлештән, каймактан, дөньяда үзләре белгән күргән ничаклы тәмле ашамлыклар, кадерле сыйлар булса, һәммәсен китереп тезделәр. Кияүнең тамагына аш бармады. Авызы берсенең дә тәмен тоймады. Уялып, калтырабрак азапланган Гөлбанудан күзләрен алмыйча, бер генә чинаяк чәй эчте дә, балмай тәрликәләренә 50 тиенлек көмешләр тезде. Киленнәр аңладылар.
Бик каты кыстап карадылар да, шәйне җыеп алып, үзләре ашыгыч югалдылар. Егет үз бәхетенә чумды. Туй, никах, өйләнү тирәләрендә баштарак сүз бик күп, бик төрле булган иде. Кайберәүләр егетнең котын очырдылар. Кара юргалар, бары да ширегән карабайлар, үзләре тупас, пычрак диделәр. Гөлбану турында әйтелмәгән сүз калмады. Бите табак кебек, авызы иләк кебек, күзе мәченеке кебек, аяк атлауның юне юк диделәр. Икенчеләр, ну егет, кызның асылын эләктердең. Буйга дисәң, идел камышы кебек зифа, йөз дисәң, тулган ай кебек нур уйнап, балкылдап тора, күзендә ялкын уйный, авызы уймак, йөреше аккыш йөреше дип күккә күтәрделәр. Егетнең йөрәге янды. Караңгы төндә ат иярләтеп дус егет Гыймран белән кара юргага кыз күзләргә, булачак хатыны Гөлбануны һич булмаса читтән, тәрәзә аркылы бер күрергә теләп, 2 тапкыр килде. Ләкин туры китерә алмады. Берсендә эләгеп кыйналудан чак котылды. Сүзләрдән, гайбәтләрдән башы чыкмады. Бүген йөрәге каты сукты. Ни күрәм дип икеләнеп кирде. Һәм бер күрү белән җаны тынычланып, күңеле белән кызга бирелеп үк китте. Җиңгәләренең чыкканын түземсезлек белән, кызган баш кайнаган йөрәк белән көтте. Алар чыгуга ишекне үзе барып бикләде дә, әле һаман каушавыннан, дерелдәвеннән котылмаган яшь бикәчен кочаклап алды. Маңгайыннан, күзләреннән, бит алмаларыннан, иреннәреннән туктаусыз сурып-сурып үбәргә тотынды. Бу кытырган иркәлекләр эчендә кыз үзен югалтты. Тәкъдир шулдыр, Худайның язганы шулдыр дип уйланып, юанып, егетнең кочагында иреде, җаны тәне белән иреде. Бу әзерлекләр, бу туйлар эчендә, бу никах сөенечләре арасында Гөлбануның күзендә яшь, күңлендә кайгы иде. Нигә булай икән? Нигә Лотфы юк икән дип эченнән туктаусыз әрнеде. Кая барыйм, башымны ташка ырыйммы илаһым хуҗам дип үкседе. Ләкин әзерлекләр арткан сайын, туй кайнашы көчәйгән сайын, кызның күңлендәге Лотфы каядыр артка, туман эченә табарак китә барды. Мылтык тавышларын, ишек бавы өчен сатулашуларны, килеп кергән секундларны ут эчендә кичерде. Җиңгәсе китереп күрештергән чакта, үзен яхшылап аңлый да алмады. Шәй алдында егетнең туктаусыз сөеп каравы аз гына хәтерендә калды. Аңа елмаерга тырышуын бик аз гына исләде. Егетнең беренче кочаклавы, озак үбүе аның миендә нәрсәнедер әйләндергән кебек булды. Лотфы әллә кайда, ак томан эчендә югалды. Аңардан тик йөрәкнең әллә кайсы бер төпке катлавында нечкә, акрын җылылык, сагынуга, кызгануга охшаган бер якынлык кына калды. Үзен үзе белмичәрәк яратып, теләп Закирга елмайды, иркәләнүгә охшаш бер хәл эчендә кияүнең йөзенә, күкрәгенә капланды. Шуның белән каушаулар да бетте. Ике арадагы пәрдәләр дә югалган кебек булды. Зөфәф кичәсе шулай үтте. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Ундүртенче бүлек. Кыз белән кияүнең яңа тормышка караган беренче таңнарын ишек төбендә балалар шау-шулап каршы алдылар. Көннең суыгына карамастан, кеп-кечкенә кызлар, туңып калтырап беткән бәләкәй малайлар ишегән тавышлары белән «Жизни, пәке бир, жизни, кершән бир, жизни, сабын бир» дип ишек шакылдаттылар.
Гөлбану белән Закир үзләренең җылы, шибәр өйләрендә йомшак түшәк, ястыклар, мендәрләр, юрганнар эчендә бер-беренә иркәләнешеп уяндылар. Кыз лампаны күтәрде, бүлмәне яктыртты, иренең кечкенә бүләк сандыгын үзләренең ятакларына ук алып килде. Шаяра-шаяра актардылар, дәрәҗә-дәрәҗә бүлделәр. Туй үткәч тә Гөлбану үзенең иптәш кызларын бүләк чәенә чакырачак. Һәммәсенә, дәрәҗәсенә карап, исле сабыннар, хушбуйлар, иннекләр, кершәннәр өләшәчәк. Иңлек менә шуңа дигәннәрен аерып бер якка куйдылар. Ага-эненең, якын кардәшләренең балалары да бар. Булар эчендә үзенә дәрәҗә белән аердылар. Калганнары инде икешәр-өчәр тиенлек арзанлы пәкеләр, арзанлы сабын, арзанлы кершәннәр, иннекләр иде. Һәр бер сораганга бирә китсәң, булар да җитмәс. Саклыкка байтак кәнфит, байтак 1 тиенлек, 2 тиенлек вак акчалар куйдылар. Вакытның җиткәнен сизеп, киленнәр дә килделәр. Матур җиңги тыштагы балаларга үзе бүләкләр өләште. Аларны таратты да, кияү белән кызны мунчага чакырды. Егет анда да сабынга, сөлгегә, җәймәгә көмеш акчалар салды. Кеше күрмәсен, оятка калмыйк дигән сыман туннарга, шәлләргә төренеп мунчадан кайтканда, өй тагы да шибәрләнеп җыелган, сәкегә кичәгедән дә байрак, тәмлерәк, сыйлырак итеп чәй әзерләнгән иде. Кунак килен беренче чынаякны ясады да, кияү белән кызның хезмәтенә Мәфтуханы калдырды. Үзе йөрәгендәге тирән бер борчуга чыдаша алмыйча ирен эзләп китте. Карт кыданың төпкә җигеп килгән зур күк атының койрыгын кискәннәр диләр. Күп түгелен, бик аз гына, беленер-беленмәс кенә кисә алганнар. Шулай да бу зур, бик зур мәсхәрә инде. Кунак килен кичә аз вакыт эчендә дә эшнең чамасын сизгән иде. Күршенең бер гайбәтче карчык бу заманның яшьләрен каргап утырды да әйтә салды. Менә ди, теге кибетче Лотфый дигәннәре. Аягына басып җитмәгән ди. Миңа дигән кызны алды. Ил алдында хур итмәсәм, исемем Лотфый булмас дип күкрәк суга имеш ди, дип сөйләп рәнҗиде. Мәрхәбә моны иренә әйтте. Ире Шәйхел үзенең агасы Төхфәткә ирештерде. Кечкенә энеләре Шәйгәрдәнне чакырып, өчәү киңәшләштеләр дә, туй үтеп киткәнче 4 төн буенча, караңгы кичтән якты таңгача капкада, абзарда кизүләп каравыл торырга булдылар. Төхфәт урысчалап сүгенде. Бер кулыңа имән казык тот, куйныңа үткен балта кыстыр да, кем булса да кызганма, башын чапта үс, җавапка үзем барырмын дип гайрә торды. Бу беренче төнне үзе башлап каравыллады. Капканы дигеткә буямасыннар, кияүнең, кодаларның ат койрыкларын кисмәсеннәр дип, бик белдермичә генә почмакларга ышыклана биреп, урамнан, абзардагы атлардан күзен алмады. Шулай сагалап торганда, өй белән биек көрт арасында бер кара чыкыл күренде. Кыймадан капкага таба бер кеше яшеренебрәк ташланган кебек булды. Төхфәт казыгын селтәп, балтасын тотып, шунда атылды. Ләкин теге кара чыкыл йөгереп качты. Бераз баргач, сул якка кечкенә тыкрыкка, аннан ындырлардагы салам, пешән иемнәре арасында югалды. Төхфәт артыннан бармады. Кире кайтып, капканы карады. Юк, бер зыянда юк, такталар, баганалар аппак утыралар. Бер тамчы дигет тә яга алмаган. Моңа шатланып бетмәде, тегендә абзар эчендә атларның берничәсе бер юлы пышкырды, берсе шартлатып нәрсәгәдер типкән кебек булды. Каравылчы ирнең йөрәгенә ут кабынды. Казыгын күтәреп, абзарга ташланды. Анда атларның һәммәсе куркышып, бер почмакка илешкәннәр. Зур күк ат нукта белән улак өстендәге калын өрлеккә бәйләнгән. Үзе куркынып, дулап туктамыйча, әле бер якка, әле икенче якка сикренә. Аның тирәсендә бер кулына таяк, бер кулына камчы тотып, ниндидер бер ак чикмәнле, басынкы бүрекле крестьян кайнаша. Төхфәт тавышсыз гына килде дә, сиздермәстән кулындагы имән казык белән сугып йыкты. Тагы урысчалап сүгенде, тагын берне өстәде.
Җирдә каткан ат тизәкләре эчендә ыңгырашкан ак шикмәнле крестьян сакчының аякларын кочаклады. Төхфәт абзыкай гынам, мине үтермә, мин гаепле түгел, барын да әйтеп бирәм, диде. Төхфәт яман сүгенеп, аның күкрәген, битен, башын таптады. Ләкин казык белән балтага ирек бирмәде. Ак шикмән үлми калды. Тик аның уң кулы кайрылды, бите, башы җимерелеп, шешеп, кара кан белән катты. Бу түбән очның бер ярлы крестьяны иде. Аны Басма Шайҗан дип йөртәләр. Аякка торгач, Төхфәткә ялынды. Балтаңны калдыр, инде тимәсләр, инде мине өемә илт, сөйләрмен, диде. Өенә барышлый, яшеренеп аракы сату белән азаплангалый торган Жәгъфәрдән бер яртыны алып чыкты, кайту белән иң элек эчте, аннан сөйләп бирде. Менә бит, Төхфәт абзыкай, ничек харап булдым, ди. Кибетче Лотфый әскәр белән безнең икебезне яллады. Эчереп, акча биреп яллады. Менә, диде, синең миңа 14 сум бирәчәгең бар, шуны юлармын. Эшең барып чыкса, 1 дисәтинәгә җитәрлек бодай орлыгы бирермен, диде. Без нәрсә, юк кеше бит, юкка алдана бирәсең. Ахырда Төхфәт белән шулай киңәштеләр. Басма Шайҗан бу эшне берәүгә дә сөйләми, сорасалар бите, башы, кулы эчеп сугышканнан шулай булды, ди. Әгәр инде берәүгә сүз чыгарса, менә имән казык, менә үткен балта. Төхфәт үзе килеп, Шайҗанның муйнын чабып безәр. Җепнең очларын шулай нык яшерделәр. Ләкин без капчыкта ята алмады. Бу сөйләшләр Шайҗанның хатыны Миңленисаның колагына чалынды. Ул бик тырышса да түзә алмады. Теле кычытып, бик зур сер итеп, Миңлезифага гына сөйләде. Миңлезифа да тырышып карады, ләкин көче җитмәде. Бик зур сер итеп, Хәйрнисәгә генә әйтте. Ул апасыннан сер яшерми иде. Апасының дус килендәше бар иде. Килендәш үзенең сердәш кодачасына гына әйтте. Шулай идән астыннан чәчелеп китте дә барды. Иртә белән караңгылы яктылы вакытта кунак килен Мәрхәбәнең куркынып ире Шәйхелне эзләве менә шуның өчен иде. Төхфәт белән икесен бергә тапты. Һич кемгә белгертмәскә сүз куештылар. Кодалар да, кияү белән кыз да һич кемдә бер нәрсә дә белмәсен. Койрыкны юньләп кисә алмаган, тик уң ягыннан бер уч чаклысын гына кыркып алган. Ипләп таратып җибәргәндә, тотып нечкәләп карамасаң, күренерлек тә түгел. Тагын бер чарада кылдылар. Көннәр салкын, эшемәсеннәр дип, кунак атларны ябуларга булдылар. Әзрәк койрыгы кыркылган күк атка иң зур ябыны биреп, аны да төшеребрәк, киселгән урынны каплабрак куярга киңәштеләр. Шулай итеп, ил мәсхәрәсеннән котылмак булдылар. Ләкин барып чыкмады. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Унбишенче бүлек. Гөлбануныкы белән бер көндә Алачык Садрый кызының да туе килде. Шәрип ахун үзенең балдызы белән баҗасын, кияүе белән кызын чакырган икән. Фәйзулла мәзиндә кайнагасы белән бабасы кунакталар. Чыкыр Хәбибкә дә туйның икенче көнендә кайнышы белән хатыны килеп төштеләр. Шулай авылда һәр йортта диярлек парлы кунаклар бар. Нурый белән Садрыйныкына башка тагы 4 туй бергә кушылды. Һәр өйдә аш, чәй, мәҗлес. Кода-кодагыйлар, ир-хатын кунаклар таң иртәдән башлап ярты төнгәчә өйдән өйгә мәҗлескә йөреп арып бетәләр. Фәтхия әлбәттә
кыдагыйлары белән бергә аларга юл башлап, бу мәҗлесләрдә йөрергә тиешле иде. Һәммәсенә үзе өлгерә алмады. Байтак урыннарга, бигрәк безне вак санады, килмәде дип үпкәләмәслек кешеләргә кыдагыйлар белән бергә үзенең күптән аерылып чыккан зур килене усал Мәрфуганы җибәрде. Тик аңа барган, кайткан сайын әйтә торды: "Телеңне тый, кыдагый белән юк-барга эләгешеп барма", диде. Килен гомер буе талашып, әрләшеп яшәгән кайнанасының сүзен бу турыда тиешле тапты. "Ярый, әнкәй, тырышырмын", диде. Ләкин бик тырышса да булдыра алмады. Бер зур мәҗлестә Сабира кыдагый: "Безнең нәсел алай, безнең нәсел булай", дип үзләрен бик югары күтәреп китте. Бу урынсыз кәпәренүләргә Мәрфуганың эче пошты. Әз генә зәһәр белән чәнчеп куйды. "Җә, Сабира кыдагый, бик кабарынма инде. Сезнең нәселне дә беләбез ләбаса", диде. Кайбер тыйнаксызлар хый-хый итеп көлделәр. Сабира кызарынды, илдә йөргән гайбәтләр турында тел ачмакчыдыр дип, катырак бәреп ташлады. "Харап икән, беләбез дигән буласың. Син иң элек үзеңнең сайысканыңны бел. Аннан соң кеше гайбәтенә керешерсең", диде. Бу инде чыннан да каты әйтү булып чыкты. Мәрфуга үзенең кайнанасы әйткән сүзләрне онытты, хурлыгыннан кая керергә урын тапмады. Бу сайысканны тик кенә бөтен мәҗлес алдында күтәреп калырга көче җитмәде. Әрләнеп җавап кайтарды. Талаш кызып китте. Бу Нурый картның бөтен нәселенә тагылган бер кушамат иде шулай. Кечкенә чагында Нурыйның бабасы бик ярлы иде. Анасы белән ятим үсте. Өстенә иске мускыдан ямаштырган әйберләрдән башканы күрә алмады. Бер вакыт, бүтәнчә бер кием дәрәтли алмагач, анасы үзенең 11 яшьлек улы Сөләйманга җыен калдыклардан ямап бишмәт ясый. Моның арты кара, ике җиңе ак, күкрәге кара, култык аслары да ак туры килә. Бу краманы киеп урамга чыгуга малайлар "Ала сайыскан" дип мыскыллап көлергә тотыналар. Бара торгач, аласы төшеп югала, сайыскан исеме малайга кушамат булып ябышып кала. Зурайгач, бай крестьян булгач та төшми. Сөләйманнан нәсел буенча Нурыйларга күчә. Кимсетеп әйткәндә, сайыскан дип, сайыскан Нурый дип, сайыскан Нурый Фәтхиясе, сайыскан Нурый балалары дип йөртәләр. Моңа үзләре хурланалар, хурланган сайын ул үткенләнә бара. Аның сайын ныграк ябыша бара. Зур мәҗлес алдында Сабираның чәнчүе менә шуңа таянып иде. Мәрфуга бурычлы булып калырга теләмәде. Сайысканга каршы кәҗә гайбәтен атарга уйнады. Ләкин Фәтхия карчык үзенең киленен тыйды. "Син яшь кеше. Өлкән кыдагыйга юл куя белмисең", дип шелтәләде. Мәрфуга телен тешләп торды. Ләкин бу үчне кайтармый калмам дип эченнән зәһәрләнеп ант ичте. Караюрга хатыннары арасында эшне талашка җибәрмәскә тырышучы Фәтхия булса, бик яр кыдагыйлары арасында тиргәшләргә әрнүче Сабираның кияүдәге кызы Әфтах кыданың хатыны Хәйрниса кыдача булды. Ул арада каты сүз чыгарырлык һәр әйберне үтеп китәргә, телләшү башланса, сүзне икенче якка тартырга барлык көчен түкте. Фәтхия кыдагый белән Хәйрниса кыдагый бу турыда сүз берләшкән кебек, бер уңайдан бер якка таба сөрделәр. Ләкин теләгәннәренә ирешә алмадылар. Әремтел Сабира белән усал килен Мәрфуга туйның актык көнендә кара каршы бәрелешкән ике көчле өермә кебек бер-берсенә ташландылар. Ни чыкмаса, һаман шул кунак килен мәрхәбәдән килеп чыкты. Ул көн-төн аш иендә, кияү бүлмәсендә кунаклар сыйлау белән, аш-су әзерләү белән кайнашып, мәһәрләрне, бүләкләрне карый алмаган иде. Ирләр мәҗлестә чакта бер бушрак араны тапты да, хатыннар ягына таратып мәһәргә килгән күлмәклекләрне, шәлләрне, читекләрне, бишмәтлекләрне актарырга тотынды. Аңа усал килен Мәрфуга да килеп кушылды. Мәрхәбәнең сакланыбрак әйткән кайбер яратмауларын ул күтәреп, чөеп җибәрде. "Әйтерең бармы? Менә ике шәл сөйләштеләр. Берсе йомшак кәҗә мамыгыннан булыр диделәр. Менәмә, китергәннәрен кара.
мамыкмы? Бу ялган жеп бит. Әдәмнән дә оялмыйлар, Алладан да курыкмыйлар, диде. Тагы актара торгач, күлмәклекләргә җитте. Менә күр, 6 күлмәкнең берсе йон, берсе асыл булыр дигәннәр иде. Китергәннәрен кара, уракчыга бирә торган начар ситсы бит бу. Җитмәсә тагын үзләре әллә кем булып, борын күтәреп киязләнгән булалар. Сабира кодагый тышта иде. Мәрфуганың сүзләре вакытында кымганын күтәреп кирде. Кулын сөртә-сөртә, колагының бер читен булар ягына салды. Түргә барып, намазлык алып, иртәнге намазны каза кылырга әзерләнде. Ләкин усал киленнең чәнчүләре аның йөрәгенә барып кадалды. Канын кайнатты, башын томан белән каплады. Ул үзен үзе белмичә намазлыгын атып бәрде. Син тагы нәрсә битсезләнәсең? Мәһәрнең нәрсәсе ярамаган, затсыз сайыскан, дип кычкырды. Мәрфуга түзмәде. Фәтхия әбигә биргән вәгъдәләрен онытты, яман талашка кирип китте. Нәрсәсе ярасын? Менә бу мамык шәлме? Менә бу йынмы? Бездә мондый әйберне ялчы хатыннарга гына бирәләр, дип шәлләрне, күлмәкләрне кодагыйга таба ата башлады. Бөтен өй тавыш, талаш, тиргәш белән капланды. Сабира кабат-кабат сайыскан дип, затсыз кара мужик дип акрынды. Аңа каршы Мәфтуха бөтен җаны белән хурланып, хәзинәсендәге актык зәһәрен чыгарып сипте. Җә, бикә, әллә кем булма, беләбез синең атаңны да. Кәҗә Солтан, Кәҗә Солтан, кәҗә, кәҗә, кәҗә. Менә кем кызы син, җитмәсә тагын кешене мыскыл иткән була, диде. Сабирага бу сүз көтелмәгән дәрәҗәдә авыр хурлык булып төште. Шундый бер кушамат бар шул, кәҗә диләр. Аның атасы Солтан заманында сунарчы булган диләр. Бер вакыт үзенең бер дус әдәмендә әче балны ичеп, кызыбрак чыккан да, зур мөгезле ак кәҗәне болан дип, пошый дип аты белән куып киткән диләр. Авылдагы дошман байлары җәй кыш мәктәптә ятучы бер аксак хәлфәгә тутырган тавык, 50 тиен акча биреп, зур бәет чыгартылар. Бу бәетне өйдән өйгә кирип, садака җыеп йөрүче бер сукыр хәерчегә ятлаттылар. Халыкка бик кызык тоелды. 1 тиен акча, 2 йомырка биргән һәр кемгә сукыр хәерче Солтан турындагы бәетне укып чыга торган булды. Шуннан Солтанга Кәҗә Солтан дип ат куштылар. Бу кушамат балаларына да күчте, нәселенә җәелде. Мәрфуга киленнең бик әрнеп, зәһәрләнеп ташлаган кәҗә сүзе кодагыйның менә шул авыр ярасына барып чәнчилде. Ул үзен бөтенләй югалтты. Кызы Хәерниса кодачаның тынычландырырга тырышуына карамастан, хатыннар теленә керә алган барлык начар сүзләрне бер-бер артлы ата башлады. Тагын шул сайыскан дип тә кабатлады. Бу сайысканнарны кода итеп әдәм хуры булдык дип өстәде. Ләкин һич кем көтмәгән нәрсәгә җитеште. Уятсыз битләр, үзегез тишек чиләк белән сату итәсез. Җитмәсә тагын мәһәр алай, мәһәр булай дип сүз кузгаткан буласыз. Кеше тикшергәнче үз кызыгызны карар идегез. Әдәм хурлыгы бит. Атыбызның койрыгын кистердек. Ат койрыгы кистердек бит. Ни йөзең белән хәзер бик ярга кайтырсың, дип акырды. Башка сүзләре кадалып китсен иде. Әмма ат койрыгы дигәне һәммә кешене үтерде. Кунак килен Мәрхәбә дә, усал килен Мәрфуга да бу сер яшерен сакланадыр. Кодалар кодагыйларга барып ирешмәгәндер дип уйлаганнар иде. Талаш вакытында ул начар гайбәт кабарып килеп чыккач, ялангач эссе тәнгә сиздермәстән бызлы су китереп бәргән кебек булды. Мәрфуганың теле буталды, авызына үткен зәһәр сүз килмәде. Җә, бик исең киткән, туйда андый хәл була ул, син үзеңне бел, кәҗә, дип мәгънәсезгә шаулап тавыш белән, шау-шу белән үзенең җиңелгәнен капларга теләде. Шул арада ишек ачылды. Тыштан теге якка ирләр кайтып керде. Шибай кода бусагадан аягына атлауга аптырап катты. Хатыны Сабираның дулавын ишетте. Бу ни тавыш, диде. Хатыннардан һич кем бу якка йөзен күрсәтмәде. Ләкин ишек чаршау аркылы әрләшүдән берсе дә тыелмады. Иң элек Мәрфуга җавап кайтарды. Карт кода минем сүзне гаепкә ала күрмәсен. Мәһәр ким килгән, шуны әйткәч, Сабира кодагый сүз күтәрми, диде. Шибай кода үзе киң күңелле булудан бигрәк,
Шулай күренергә, гадәтенчә зурлык күрсәтергә ярата торганнардан иде. Нәрсә ким килгән? Ипләп карарга кирәк. Орлыгы Бохарада түгел баса, алдырырбыз диде. Ул сүзен бетереп җиткермәде, теге яктан чаршау ишек аркылы үзе күренмичә Сабира зәһәрләнде. Син дә таптың сүз. Атыңның койрыгын кистеләр, улыңны хур иттеләр, бу затсыз сайысканнарга катнашып, дөнья йөзенә күренерлегебез калмады дип кычкырды. Баскан җиреннән җенләнеп тагын өстәде. Булмас, ата кайгынам, бу хурлыкка чыдар хәлем юк. Әйдә, койрыксыз атыңны җиктер дә кайтып китик. 1 минут тора алмыйм мин бу сайысканнарда. Түр якта, идән уртасында катып, Нурый карт тора иде. Сабира аңардан тартынды. Юкса хәзер ире Шибай янына чыгып, аны өстерәргә тотыначак иде. Шибай картның ачудан маңгайына салкын тир чыкты. Чигә тамырлары калкып каралдылар. Үз өендә Сабира булай кытыра башлаганда, картның гомерлек бер гадәте бар. Кайыш чыбыркысын яки намаз таягын ала да, битләрен, аркаларын, кабыргаларын изгәнче, кара яндырып, шештереп бетергәнче кыйнап ташлый. Үзе арыгач, артык кыйнарга хәле калмагач, өйдән чыгып китә. Сабира елый да, аягына басып, эшенә тотына. Шуннан берничә атналар буенча майлаган кебек йомшак, алда гел кебек чибәр йөри. Бүген дә карт ишек төбендәге калын таякка, чөйдәге кайыш чыбыркыга гадәттәгечә берничә күз төшереп алды. Ләкин үзен көчлек белән тойды. Яңа катнашкан кодалар алдында, туй көннәрендә базар төшерү була дип уйлады. Гадәттәге ачулы тавыш белән хатынына кычкырды. Син нәрсә бер сүз белән баш әйләндерәсең? Имеш ат койрыгы да ат койрыгы. Эш бертек кыл өзелгән икән, аннан җир күк җимерелерме? Кара халык, кара сарык дип белеп әйткәннәр. Безнең мужик юнсез ул. Улым Закир килеп әйтсә, әткәй мин алдандым дисә, менә шунда гына ышанам мин. Бетмәс монда гыйбәтче карчыклар сүзе. Тегендә Сабира тагы чәчрәргә тотынган иде. Чыкыр Хәбибнең ялчысы кулына чыбыркы тотып, бусагада калыкты. Кеше килеп бетте, сезне генә көтәләр диде. Нурыйның да, Шибайның да, яшь кодаларның да бер кашык кабарга урыннары юк. Иртәдән бирле ашаганнары кире килеп тора. Минут сайын кикереп, әлхәмдүлилләһи дип әйтеп йөриләр иде. Ләкин бармаска ярамады. Кымган белән абзарга йөреп килделәр, кулларын юып, сөртенделәр дә мәҗлескә киттеләр. Анда да ирләр белән хатыннар мәҗлесләре бер үк вакытта үткәрелә. Кодалар белән бергә кодагыйлар да чакырылганнар иде. Бәлки, бераз күңелен йомшартырмын дип өметләнеп, Фәтхия әби үзе Сабира кодагый янына барды. «Җә, кодагый, туй үпкәсез булмас дигәннәр. Син авырга алма инде. Безнең Мәрфуга килен йөрәк авырулы хатын ул. Йортыма төшкәннән бирле менә 16 ел инде минем белән дә әрләшмәгән көне аз аның» диде. Сабира җавап бирмәде, тик торды. Бераз утыргач, «Ярар, хөрмәтеңә рәхмәт. Туйга килеп, гомеремдә ишетмәгәннәрне кара юрга сайысканнарыннан ишеттем» диде дә, почмакка таба барып, капланып утырды. Фәтхиянең бик хөрмәтләп әйткән сүзләренә дә җавап кайтармады. Шулай бераз кара ачуына батып утырды да, шул турыда стенага ясалган агач шүрлеккә сузылды. Анда 2 зур калын китап бар иде. Беренчесен тартып алды. Тузан тузды, борчалар, кандалалар, тараканнар кыйлып төште. Бу кул язма Коръән иде. Нурый карт моны 100 ел элек бер айгыр биреп алынган имеш дип сөйли иде. Хатын карады да кире куйды. Икенчесен алды. Анысы Казан басмасы зур кулда Мөхәммәдия китабы булып чыкты. Сабираның күңеле күтәрелде. Ул яшь чакта абыстайга күп еллар сабакка йөргән иде. Егетләргә хат яза дип язу өйрәтмәсәләр дә, Әфтиякне, Коръәнне күп укыды. Аңардан бигрәк Таһир Зөһрәне, Бүз егетне, Мөхәммәдияне үз моңнарына үзе дә елап, башка кызларны да елатып укырга бик яратты. Әле дә яратып карап, сүрәтләреннән үтеп, чын адәм җәннәткә керде дигән урынга тукталды. Ләкин тәмләп укып китә алмады. Әле яңа гына кичергән әрләшнең зәһәре аңа тынычлык бирмәде. Ирексез ат койрыгы күз алдына килде.
Бишара төпчегем бәхетсез булды дип Закирны кызганды. Бу сайысканнарга нинди генә шайтан китереп кушты безне дип әрнеде. Ул улын өйләндерү турында аның башка исәбе бар иде. Карамалының кибетче Шәрәкәй кызын бик мактадылар. Үзе дә әйбәт, бирнәсе, ишәнчеге дисәң, бөтен тирә-якта бер диделәр. Сабира үзенең карт апасы аркылы сүз дә салдырды. Бик кире кагар кебек күренмәделәр. Хатынның бөтен күңеле, җаны менә шул Карамалы кызына багланган. Шуны үзенә килен итәргә, шул зур йортта кодагый булырга йөрәген беркетеп куйган иде. Ләкин Шибайның юньсезлеге хатынның исәпләрен җимерделәр. Тегеләр барлыгы 800 сум мәһәр сорадылар. 400 туй вакытында бирелеп бетәр, моның 200 килешкәч тә акчалата булыр диделәр. Шибай моңа күнә алмады. Улыма бай кызы алам дип, үзем белер хәлем юк. Алайга минем көчем җитми. Барлыгы 600, 300 никахка бирелеп бетәр. Моның 80 сумы килешкәндә дип кырт кисте. Тегеләр төшмәделәр, бу менмәде. Шулай итеп, Сабираның кырган бөтен исәбе юкка чыкты. Баштан ук, туйга килгәндә үк, эчтән дә, тыштан да һаман шул сайысканнар дигәнне кабатлый торды. Мәһәр турында талаш кузгаткач, ат кыйрыгын кистерү кебек хурлыкка калгач, аның җаны үзенә урын тапмады. Ул үзен дә, улын да бәхетсез дип алданганнар, әдәм көлкесенә калганнар дип көенде. Алдына яшь чагында укып, моңланып өйрәнгән Мөхәммәдияне ачып, Сабира үзенең менә шул бәхетсезлеге, шул тирән авыр кайгысы турында борчуга чумды. Фәтхия әбинең күңеле башта ук бик тынычсыз иде. Бүгенге талаштан, бүгенге ат кыйрыгы белән бергәләшүдән соң, ул инде үзен дөньяның иң бәхетсез бер әдәме, иң бәхетсез бер анасы итеп тойды. Чыкыр Хәбибләргә ашка барып кайткач чыдамады. Аш өенә чыгып, ялгызы озак елады. Гөлбану аның кадерләп үстергән төпчеге иде. Туйда ук шундый талашлар, шундый сүзләр чыгарган бу явыз кайнана аңа нинди көн бирер? Кадерле балам бу аждаһа кул астында ничек гомер итәр? Менә шуларны уйлап, озак үкседе. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Уналтынчы бүлек. Шундый талашлар белән туйның актык ярты көнен үткәрделәр. Төш ауга зату ашына утырдылар. Майлы шулпа белән токмач, симез билдәмә, зур кисәкләрдә китерелгән суык кас, сарыма эчендә йөзеп пешкән өлкән бәлеш, бүгенге сый барлыгы менә шулар булды. Тик булар артыннан Фәтхия карчыкның көяз кодалар, кодагыйлар алдында мактанычлы җимеш суы бирелде дә, гөжләп кайнап торган зур көмеш самавар китерелде. Чәй янында атланмай, керәзле ак юкә балы, төеп майга катнаштырылган шымырт, вак бәлеш, эссе кыймак белән каймак чыгарылды. Шуңа башка нәрсә өстәлмәде. Шит кунаклар юк, тик якын кардәшләрнең кайберләре, өндәүче Чыкыр Хәбиб, аннан теге Мәфтуха киленнең ире, Фәтхия карчыкның туган энесе ончы Фәсхи гына килде. Картлар туй кебек зур, авыр мәшәкатьне үткәргәннән соң тынычланып, хәл җыйган кешеләр кебек түрдә юрганнар, мендәрләр өстендә аяк бөкләп утырып, каймаклап чәй эчә калдылар. Яшьрәкләр бер-ике чынаякны бушаттылар, бит сыйпап дога кылган сыман иттеләр дә йортка чыктылар. Анда туйны озатырга җыелган малайлар, озын чыбыркыларны шартлатып, кыңгыраулы дугаларны шалтыратып, бер-берен карга ягып, шаулашып уйныйлар иде.
Шәйхел бу 4 көн эчендә атасы белән авыз ачып бер сүз сөйли алмаса да, куып чыгармауына күзе җитте. Шуңа күрә бу йортның төп кешеләре белән үзен бер уңайдан санап, кодаларны озату эшенә тотынды. Шунда җыелган озатучылар белән бергә кодаларның чаналарын, камыт, ыңгырчак, дилбегә дугаларын чыгарышты. Атларны берәм-берәм тотып, камытлашу эшләренә дә катнашты. Чаналарның төпләренә яңа саламнар түшәде. Йорт уртасына кар өстенә арканнарны, чыбыркыларны, дилбегәләрне сузды. Уйнар чак түгел хәзер. Йөрмәгез монда шайтаннар дип малайларны куды. Өзлексез шартлатып, колак яңгыратып бетергән бер малайдан карт кыданың зур, озын чыбыркысын тартып алды да, алгы чананың үрәчә башына элеп куйды. Малай күзен яздырмый, Шәйхелнең бер якка борылганын гына сагалап торды да, шунда ук элмәсен ычкындырды, чыбыркыны кулына алып, урап-урап шартлата башлады. Ләкин чыбыркы бик озын иде. Малайның исәбеннән ерак китте. Камытланып куелган яшь кара айгырга тиде. Бу сикереп уйнаклап, тизгенен, шиелдереген таптый-таптый абзарга качты. Шәйхел тагын кычкырынды. Малай куркып йөгерде, ләкин чыбыркыны кулыннан ычкындырмады. Ул арада тегендә чәй ичеп, яшь кодалар килеп чыктылар. Шәйхел бераз куркыбрак карады. Бик яр кодалардан Шибайның зур улы Алтынбай белән кияүе Әфтах та, Нуриның өлкән улы Төхфәт белән 3нче улы Шәйгәрдән дә һәммәсе кызмачалар иде. Шәйхел үз булып уйланды. Күбрәк төшергәннәр бугай. Картлар сизмәсә ярар иде диде. Нурый карт үз гомерендә эчемлекне авызына капмады. Улларын да шушылай үстерергә тырышты. Башта аз гына сизенсә дә бик кыйнап, таяклап карады. Ләкин тыя алмады. Егетләр туры килгәндә өмәдә, калага барганда, ара-тирә төшергәли торган булдылар. Ул бер минекләр генә түгел бит дип теш кысып моңа акрын-акрын күнде. Тик эчкегә салышып, йорттан малны, игенне әрәм-шәрәм итә күрмәсеннәр. Ил каршында хур булмасыннар дигән якны алга куйды. Бу туй булыр алдыннан үзенең күптән айрылган, заманы белән күп талашкан, инде килешеп, дөнья көтә башлаган зур улы Төхфәтне чакырып әйтте. Син зур була бел. Исерткеч белән маташмасыннар, күз колак бул дип боерык бирде. Төхфәт атасының бу сүзенә үзенең җилкәсен кашыды. Телдән: "Ярар, тырышырбыз инде әткәй" диде, эченнән: "Бер бездән генәмени" дип куйды. Шул көнне үк хатыны Мәрфуганың кайнатага әйтәм, җир йотсын әгәр, барам да әйтәм дип усал сүзләнүенә карамастан, үзе үк күрше рус авылының Сашкага барды да бөтен бер чирек акны алып кайтты. Моның өчен 8 пот арыш сатарга туры килде. Картның төп йортында калган Шәйгәрдән дә йокламады. Үзара яшь кодалар белән күңел ачып утырырга җай чыкса дип, бер шешә кайтартты. Тегеннән килгән кодалардан Шибайның кияүе Әфтах та хатынының шәлләре, күлмәкләре арасына букчага бер савыт тыгып килгән икән. Иртәдән алып кичкәчә өзлексез барган аш, чәй, кунак мәҗлесләреннән бушамадылар. Иркенләп утырырга, кәеф кырырга җайлары табылмады. Аз гына төшереп алган чакларда хатыннары һаман: "Бу авызыңнан эт исе килә, дөнья сасытып йөрисең" дип сукрана торды. Шулай да кодалар качып-пысып ара-тирә каккылауга җай таптылар. Картлар сизмәде түгел, ләкин ике якныкы бер тигез булганга, күрмәгәнгә салыштылар. Асылда бөтен туйны иң дус, иң күңелле үткәрүчеләр менә шул яшь кодалар белән яшь кодачалар булды. Булар мәһәр өчендә талашмадылар. Ат кыйрыгыннан бер-ике бертик кыл киселүгә дә исләре китмәде. Әгәр аз гына җай чыкса, картлар мәчеткәме, кая китеп аулак калсалар, хәзер уйнап көлергә, җырлап такмак әйтергә, биешергә, кодачалар эчми исерергә, ирләр кызмача бераз шаярырга атлыгып торалар иде. Ләкин ике якның картлары өстән албасты кебек бастылар. Уен-көлкегә ирек тә, вакыт та бирмәделәр. Шатлыкның күбесе дулкынланып тышка чыгарга җай таба алмыйча, йөрәктә калды. Нурланган күзләрдә үзеннән үзе көлеп, елмаеп барган иреннәрдә генә уйнады.
Яш кодаларның булай кызыбрак чыгуын күргәч, Шәйхел борчылган иде. Алай куркырлык, кеше алдында сүзгә калырлык бер эштә күренмәде. Ул арада инде йорттагы хатыннардан усал килен Мәрфуга белән үги кунак килен Мәрхәбә дә кунакларның паласларын, юрган мендәрләрен күтәреп чыктылар. Аларга китәр алдыннан үзләренчә киенгән кодачалардан Әремтел Сабираның кызы Хәйрниса дә килеп кушылды. Булар чыр-чыр-чыр килеп атларны куркыттылар. Йорттагы шау-шуны тагын арттырдылар. Чаналар тирәсе акшар кебек агартылган, уртасы алма кебек кызартылган битләр, мамык шәлләр, аллы-кызыллы, каралы зәңгәрле чүпрәкләр белән тулды. Булар монда шулай ирләр ат җигеп, малайлар шаярып, хатыннар чаналарга юрган мендәрләрне, төенчекләрне тутырып азапланганда, назлы килен Гыйзелбәнәт кияү өеннән чыкмады. Кайын сеңлесе Гөлбанудан шул 4 көн эчендә үзләшеп беткән Закир яныннан аерылмады. Гөлбану белән бергә егетнең әйберләрен кечкенә сандыкка төяште. Шаярта-шаярта кыз белән бергә кияүне киендереште, юри каты кысып билен бәйләште. Бик яркыдачаларыннан Хәйрнисаның Гөлбануга күңеле бик ятып киткән иде. Юк йомышны бар итеп, һаман керә чыга торды. Иң ахыр сәгатьтә үзенең алып килгән кара алтынлы куш беләзеген яшь бикәчкә бүләк итте. Гөлбануның күңеле мондый дуслыктан йомшарып китте. Ни эшләргә дә, ни белән каршы бүләкләргә дә аптырап калды. Ахырдан 2 кулына тулган йөзекләрнең матурын сайлады да, сөекле кунак җиңгәсе Хәйрнисаның сагынмаклык итеп урта бармагына кигерде. Куеп куйган кебек, үзенә эшләткән кебек. Шулай чак булды. 40 яшьлек Хәйрниса белән 17 яшьлек Гөлбану шулай ничектер бөтен күңелләре белән бер-беренә багланып, дуслаштылар да куйдылар. Кайнана Сабираның авыр холкы үги килен Мәрхәбәне бик кайгырткан иде. Хәйрнисаның булай якын итүен күргәч, аның күңеле тынычлана төште. Түзмәде, Фәтхия әбигә йөгереп барып, Хәйрниса кодача белән Гөлбану арасындагы дуслыкны сөйләде. Беләзек белән йөзек алмашуларны аерым бер тәм, аерым бер өмет белән күзләрен нурландырып кайта-кайта әйтте. Фәтхиягә булар бик аз гына күңел җылысы бирделәр. Бу туй, бу никах аңа шатлыктан бигрәк хәсрәт чишмәсе булган иде. Сабира кодагыйның булай кытырган эт кебек туктаусыз талашып, әрләшеп барулары ананың йөрәген бик яралаганнар иде. Ул үзенең сөекле төпчеге Гөлбану бәхетсез булды, бу аждаһалар арасында ничек гомер итәр дип төннәрдә уянып, ялгызы елаштыра иде. Мәрхәбәнең сүзләре яралы күңеленә бераз шифа кебек тәэсир иттеләр. Кызы Гөлбануның өстен каплаган киләчәк кара болыт эчендә кечкенә генә бер якты кисәге ялтырап калгандай, өмет ачылырдай күренде. Карт йөрәк бераз җиңеләйгәндәй тоелды. Шулай бөтен йорт һәммә кеше кызуланып, озату эше белән кайнашып йөргәндә, өйдән Нурый карт чыкты. Чәчләре, сакаллары ныграк агарганнар. Биттәге җыерчыклары тирәнрәк төшеп киткәннәр дә бик ешайганнар. Бөтен йөз авыр тормышның ахырында килеп баскан көйнешләр белән тагы да курылган, тагы да ныграк кипкән. Карт күзләре бөтенләй төссезләнеп, төпкәрәк китеп, катып туктаганнар. Өстендә бәрән тун, башында сарык ичле бүрек, аягында ак пима. Ул бераз эзләнгән күзе белән йорт эче тулып кайнашкан халык дулкынын сөзде дә кирәген тапты. Туры Шәйхелгә килде. Әллә кайдан тамак төбеннән кысылып, карлыгып чыккан шелтәле тавыш белән башлады. Син нигә атыңны җикмисең тагын диде. Шәйхел колакларына ышанмады. Кан аның башына йөгерде, ни әйтергә белми калды. Ул бу 4 көн эчендә үзенең киләчәк көн күреше билгеләнде дип, атай белән килешү булды дип уйлаган иде. Шиткә какмады. Инде әгәр малдан өлеш чыгарса, бер имана бирсә, Алатаудан туган илгә кайтып, гомерлек нык оя кырырга юл ачыла дип өметләнгән иде. 4 төн буенча хатыны Мәрхәбә белән дә күп сөйләштеләр. Тегендә Алатауда булган өйне, табан, тугым, бөят, алап, аркаларны сатудан күпме акча чыгар. Картлар монда авылның кай урамыннан урын бирер. Ничек тезелеп китәрләр. Менә шуның кебек тармакларны да нишкәләп сөйләшеп бетерделәр.
4 көн буенча яхшы яманнан бер сүз әйтмәгән картның булай кинәт кисүе Шәйхелне аяктан ега язды. Әткәй диде, алай каты әйтмә, мал дауламыйм, тик Фатихаңны гына бир диде. Каты кыйналып ташланган эт үзенең ачулы хуҗасына ничек ялынып караса, чит җирләрдә өстерәлүдән җаны, йөрәге туйган. Шуңа күрә яланнар, таулар, урманнар аша кышкы чилләдә кар йөреп, үзенә бер гомерлек оя эзләп кайткан бу крестьян Шәйхел дә атасы Нурыйның күзләренә шулай ялынып карады. Ләкин карт аз гына да йомшармады. Шундый ук рәхимсез, каты шелтә тавыш белән кисте. Сиңа нинди Фатиха тагын? Ашаган табагыңа төкердең. Ил алдында йөземне кызарттың. Инде сиңа Фатиха кирәк булдымыни? Туй эчендә тавыш чыкмасын дип түздем. Тиз югал, күземә күренмә диде. Карт крестьян үзенең бу сүзләрен дөньяда башка һичкем белән уртаклашырга теләмәгән тулы хуҗалык, тулы аталык белән кисеп әйтте. Тегендә, өй ишеге төбендә, бөтенләй юлча киенеп, тулыпларда, шарф пималарда ак сакаллы карт кыда Шибай күренде. Нурый тиз-тиз атлап шуңа таба китте. Шәйхел кар өстендә көе катып калды. Җигеп маташкан кунак атын башка берәүгә бирде. Шунда озатучылар дулкыны эчендә, яшь кодачылар арасында чаналар тирәсендә кайнашкан хатыны Мәрхәбә янына барды. Берәүдән дә яшерми кычкырып әйтте. Әйдә хатын, әйберләрне җыйна, атай безне куа диде, әрнүле ачу белән истәде. Бу кымсыз карт дөмекми торып, безгә якты көн булмас бугай. Кодалар белән бергә бу каһәр төшкән йорттан чыгып китәрбез диде. Кунак килен бу 4 көн эчендә кайнанасы Фәтхиягә дә, килендәшләргә дә, Гөлбануга да һәммәсенә бөтенләй үзләшеп беткән иде. Кечкенә сабый бала үз анасыннан көчләп айырып алып киткәндә нинди үткен кайгы эчендә булса, Мәрхәбә киленгә дә шулай тоелды. Тәнен үзенең кан тамырларыннан кисеп айралар кебек булды. Ләкин башка чара юк иде. Ходаем, ни булды? Әллә син юнсез тагын талаштыңмы дип, иренең күзенә шашып карады. Шәйхел әрнеп сүзне икенчегә сукты. Ярар, бу малларны үзе белән кабергә алып китә алмас. 3тән бире минеке. Кар дөмеккәннең 2нче көнендә үз өлешемне кисеп алырмын диде дә, хатынын тизрәк әзерләнергә җибәрде. Үзе Уралдан, Алатаудан килгән чанасын чыгарып, кара атны җикте. Хәзер кодалар белән бергә чыгып китәләр дә, авыл очына Челем бабай Шәвәли картка баралар. Аның өен җылытырлар, тамагын туйдырырлар, берәр атна торгач, яңадан үзләренең торган җирләренә юлга чыгарлар. Әгәр боерса, картны да калдырмаслар. Шәйхел менә шул исәпләр эчендә әйберләрен төяп, хатыны белән чанага утырды. Шул исәпләр белән мәзиннең азаны, малайларның шаулавы, хуш, сау булыгыз, сәламәт булыгыз, исән булыгыз дигән бетмәс-төкәнмәс озату сүзләре дулкынында, карны чыжлатып, бер-бер артлы тезелеп, кыңгырау белән чаптырып чыгып киткән кодаларга Шәйхел дә ялгыз чанасы белән иярде. Аларның атлар дулатып, карбуран туздырып чабулары уңайына бераз барды да, бабасы Шәвәли карт урамына борылды. Кодалар туйдан кайтканда ат тирләгән булсын дип, урау юл белән бик ярга чаптылар. Озатырга җыелган кешеләр, ярар, хәерле булсын, Гөлбануга бәхетле гомер китерсен диешеп таралдылар. Алдагы көннәр турында йөрәге борчылудан килгән күз яшьләрен сөртә-сөртә, Фәтхия бидә кызы Гөлбануның хәлен белергә, аның киләчәк гомеренә каратып җылы сүзләр әйтергә, күңелен сорарга уйлый-уйлый өйгә керде. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми?
17 бүлек. Үзән елга якты кояш астында көньяктан төньякка таба ялтырап ага да, алдына каршы чыккан ташлы тауларга барып бәрелә. Бу киң биек ташларны үтеп чыга алмагач, кинәт кояш байышы ягына таба борыла да китә. Агым буенча сул ягында киң сазлыклар, тугайлар, болыннар, бай пешәнлекләр тудыра. Алар эчендә таллар үстерә. Киң зур якты күлләр ясый. Уң ягыннан баскычлап тауның биек ак ярлары йөгерәләр дә, бу ак ташлар елганың тирән ятуларыннан берсе турында кинәт тукталып, текә стена белән су өстенә асылалар. Моны үткәч, ташлар бетә. Зур тау елгадан эчкә таба сүзәкләнеп кирип менә дә, куе урманга барып терәлә. Менә шул тауның көндезге кояшка караган сөзәк битләвендә Бикъяр сибелеп чәчелеп утыра. Үзән елганың таулы ягына урынлашкан Бикъяр белән нәкъ теге көньяктан тауга килеп төртелгән җирдә, елга белән тигез почмак ясалган бай үсемле туфракка утырган кара юрга арасы туры барганда 1 чакрымнан артмый. Уртада таллары киселми зур үскән 2 умарталык белән 1 тегермән бар. Ләкин моның биясе тар. Арык өстендәге такталары калтырап торалар. Юлы бигрәк тә начар. Җәй көне болында баткаклык бетми. Арбалар тәгәрмәч күчәреннән баталар. Кыш көне чана салулый. Каршы очрашканда юл бирә алмый йөдәп, тирән көрткә батып бетәсең. Шуңа күрә моннан тик җәяүлеләр, ат менгәннәр, тегермәнгә килүчеләр генә йөриләр. Каладан калага сузылган кымлы, 2 ягы канаулы, каенлы олы юл кара юрганың югары башыннан үтә дә, тигез яланнар, игеннәр аркылы барып, Бикъярны аша чыгып китә. Кодалар 6-7 чакрым ураулыкны исәпләделәр. Менә шул олы юлга ат тирләсен ичмасам дип чыктылар. Күз күргән бөтен дөнья, әллә кайдан кая баскычланып менгән таулар, киң басулар, урманнар, үзән елга буйлап сузылган тигез болыннар, һәммәсе тирән ак кар белән төренгәннәр. Һәммәсе якты кояш астында гаҗәп бер матур саф аклык белән ялтырап уйныйлар иде. Закир бу киң кар диңгезен гомерендә беренче тапкыр күргән кебек булды. Йөрәге киңәеп, рәхәтләнеп китте. Бу туй, бу никах, кыз куйнында үткәрелгән бу 4 тәүлек аның тәнен, җанын шатлык белән тутырды. Теле белән һичбер вакыт әйтеп бирә алмый торган бер бәхет дулкыны ишенә алып кергәндә итте. Ялтыр кар диңгезе ишеннән чабулап барган атлар, әле бер якка, әле икенче якка салулап ташланган чаналар, шуларга утырып барган атасы, анасы, агалары, җиңгиләре, апалары, һәммәсе шулай шаттыр. Шундый ук бер бәхет дулкынында үзләре белми чайкалып баралардыр кебек тоелды. Шул тойгы эчендә болынны, үзән елганы аша чаптырып чыкты. Шуның эчендә тау битенә сибелгән салам түбәле өйләр арасыннан зур урам буйлап югарыга таба чаптырды. Исәнләшкәнгә дә, исәнләшмәгәнгә дә көлеп карады. Бер сүз кычкырып әйтәсе, якын итәсе килде. Кыңгырау шалтырап, чыбыркы шартлап, чаналарны кардан чыжлатып, ат чаптырып үзләренең такта түбәле өйләренә кайтып кергәндә дә, анда каршы алырга җыелган егет җиләнгә, күрше күләнгә дә Закир көлүдән авызын җыя алмады. Шатлык, бәхет дулкынында йөзгән кебек күренде. Яшь күңелле тавыш белән, гаҗәп инде малай дигәләп, сүзләрен бута бетерде. Нечкәләп сорашырга азапланган якын иптәш егетләренә шундый ук җәелгән авыз белән җавап кайтарды. Сөйләмә инде малай. Кара юргалар үзләре әйбәт, үзләреннән кызлары әйбәт дип тәмам баллап-майлап сөйләп китте. Бер җиреннән башлап, аны бетермичә икенчегә ташланган бу сүзләрдә Гөлбануның йөзе дә, тәмле сүзе дә, сөрмә тарткан күзе дә калмады. Уймак кебек кечкенә авызы да, нечкә биле дә, аккош кебек йөреше дә 40 кат кабатланды. Өстендәге киемнәре, алсу күлмәкләре, зәңгәр шәлләре, тәнкә чулпы, йөзек беләзекләре, һәммәсе макталып, яратылып телгә алынды. Кызның куштанлыгына, ничек иркәләнүләренә тагы тәмләп тукталды. Өйләнмәгән яшь егет иптәшләр Закирны сырып алдылар.
Бер сөйләгәнне 40 кат яңарттыра башладылар. Ул тагын ипләп сөйләрмен әле диде, шак кытылды. Чанасыннан киемнәрен, букчасын, бүләк сандыгын алды да, тулы бәхет белән атлап, туры ак өйгә, әткәсе ягына керде. Керде дә гаҗәпләнеп катты. Әле бергә туйдан кайткан өлкән апасы Хәйрниса еларга җитешеп, анасы Сабирага нидер сөйли, нәрсәдер аңлатырга, нәрсәнедер тыярга азаплана. Үзләре әле юлдан кайтып юньләп җылынмаганнар. Башларыннан карлы шәлләрен салып та өлгермәгәннәр. Егет аптырап, бер анасына, бер апасына карады, ни әйтергә белмәде. Сабира әллә кайчаннан җыелып килгән зәһәр белән чәчрәнә бирде. Әйттем, 1000 кат әйттем мин аңа, катышма шул затсыз сайысканнарга дидем. Юк, тыңламады. Имеш, мәһәр 400 диләр. 200 сумы кулдан акчалата диләр. Минем аңа көчем җитми дигән булды. Менә инде борыны белән барып егылды, әдәм мәсхәрәсе булдык бит ди. Анасының бу сүзләрен Хәйрниса еларга җитешеп бүләргә тырыша. Әнкәй, нигә юкны сөйлисең? Бик әйбәт, барысы да бик әйбәт. Кара халык кара сарык диләр. Безнең кара мужикның сүзе бетмәс. Мин үзем кирип күрдем. Бик әйбәт, буе төсе дә әйбәт, сүзе дә әйбәт. Мин аңа кара алтынлы куш беләзек бирдем. Ул миңа менә нинди матур йөзек бүләк итте. Юкка начар телләнмә, барысы да бик әйбәт, бер дә мәсхәрә юк. Карчык кызының өстенә таба килеп каты җикеренде. Әйбәттә әйбәт, нәрсә әйбәт? Атыңның койрыгын кисеп кайтардылар, шулмы әйбәт? Анаңны сайыскан килене 4 көн буе талады, шулмы әйбәт? Сабира белән Хәйрниса шулай әрләшеп торганда, як-ягына какырынып, кулына кымган тотып, Шибай карт бәдрәфтән килеп керде. Хатынының соңгы сүзеннән талашның нәрсә турында икәнен аңлап алды да, ишек төбендә торган таягына ташланды. Закир белән Хәйрниса чыгып качтылар. Балалары белән сызарга исәпләгән Сабирага Шибай карт гәүдәсе белән ишек каплады. Җибәрмәде. Гадәтенчә яман, усал пычрак ямсыз сүзләр белән санап, урысча сүгеп, хатынын кыйнарга тотынды. Көндәшеңә атланып йөрдең. Ахры ул бичараны мышьяк ашатып үтердең. Мин моңа да күз йомдым. Гомер буе минем җанымны әрнетеп килдең. Инде төпчек улым Закир белән яңа ярешкән киленең Гөлбануның бәхетен ашарга керешкәнсең икән. Шулай әрләп, хурлап, ахры гадәттәгедән катырак кыйнап ташлагандыр. Сабираның яулыгы йыртылып, чәчләре тузды. Телгәләнгән күлмәк эченнән яраланган, кара янган тәннәре чыкты. Уф, үләм, уф дип тирләп, күбекле авызыннан телен салындырып идәнгә егылды. Карт аз гына да кызганмады. Күз алдымда ятма ичмасам дип аягыннан өстерәп мич алдына чаршау эченә таба кертеп ташлады да, үзе шунда ишек төбендә кала иләгәндә намазга тәһарәт ала башлады. Закирның башы бераз әйләнеп куйган кебек булды. Тулы бәхет савыты әйтерсең читтән бер кул белән әзрәк селкенде. Андагы тәмле балга кемдер кара дигет тамызды. Берәүгә бер сүз әйтмичә, абзарга әле һәммәсе ябуланып, бәйләп куелган тирле атлар янына барды. Берәм-берәм һәммәсенең койрыкларын карады. Авылда мужик арасында капкага дигет ягу белән кодаларның, кияүнең ат койрыкларын, ат ялларын тунап кайтарганны ул күп күргән иде. Озаклап карады. Берсендә дә бер нәрсә юк. Һәммәсенең койрыклары, яллары урнында. Тик атасы төпкә җиккән зур күкнең койрыгыннан 5-10 кылын кисеп алганнар булса кирәк. Моны да беленмәсен дип тигезләгәннәр. Кисүдән калган кыл төпләрен бөтенләй йолкып алганнар. Шит кеше бер нәрсә дә айыра алмас. Тик Закирның 10 ел буена бу атны көндә күреп өйрәнгән күзегенә бик нечкәләгәч моны айырып таба алды. Бу ни эш икән? Әнкәй нигә бик дулый? Гөлбануның электән йөргән егете булды микән? Миңа дигән кызны алды дип үч итеп кисәргә маташты микән? Ул кем икән? Кара юргада чакта нигә бер нәрсә дә беленмәде икән? Крестьян егетнең бәхетле йөрәге булар белән бер борчылды, бер ачуланып кайнашты, ләкин аңа янарга җитәрлек ут булмады. Ул анасыннан яисә апасы Хәйрнисадан сорашырга булды. Тагы бит анда карамалының кибетче Шәрәкәй кызы дип тә сөйләнәләр. 400 мәһәр сораган, имеш 200 сумын кулдан акчалата бирегез дигән имеш.
Әллә әнкәй миңа шул кызны алып бирергә чамалап йөрде микән? Юк инде, Шәрәкәй кызы минем Гөлбануга җитә алмас. Шулай үз башындагы уйларның нигезләрен, очларын таба алмыйча, егет апасы Хәйрнисаны эзләп китте. Ул бит Гөлбануны яратып сөйли. Аңа кара алтынлы куш беләзек бирде. Аңардан алган матур йөзеген урта бармагыннан салмый киеп йөри. Ул барын да әйтеп бирер. Егет ялгышмады. Апасы Хәйрниса аңа яшь бикәчне Закирның үзеннән дә бигрәк яратып сөйләде. Әнкәйнең, диде, башта ук күңеле карамалыда иде, диде. Ул, диде, бай җир, зур җир дип санап, шул кибетче Шәрәкәйнең кара шадра кызын алабыз дип тилереп бетте. Үз сүзе булмаганга, хәзер инде кара юргаларны тирги дә тирги, диде. Хәйрниса авылда кияүдә иде. Ире бик ашыкса да, бу талашларның дулкыны әзрәк басылганчы китәргә көче җитмәде. Анасының кытыруларына каршы Закир алдында кара юргаларны, Гөлбануны якларга бөтен җаны тәне белән үзен бурычлы тапты. Бу аның акылыннан килмәде. Үзенең җизнәсе белән бер чуаш хатыныннан башка һич кемгә беленмәгән бер авыр язмыштан килде. Зур авыр язмыш аны Гөлбану белән якынлаштырды. Шул аны яшь бикә, яшь килен ягыннан әремтел Сабирага каршы калкан булып барырга эчтән, күңелдән омтылдырды. Йөрәк төбендә еллар буенча яшерен яткан көч Гөлбану аркасында яңадан уянып чыкты. Гөлбану белән Хәйрниса язмышын әллә нинди җепләр, тамырлар белән бәйләнгән кебек ясады. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Он сигезенче бүлек. Шибайның икенче хатыны Бәхрия бала тапмады. Шул сылтау белән ир Кәҗә Солтанның 10 ел утырган кызы Сабираны зур бирнә, байтак мал белән бер тиен мәһәрсез хатынлыкка алды. Ул вакыт әле Шибай авылда староста булгалап, азмас үсәргә, урыс түрәгә ярап, кантунлыкка таба юл салырга азапланган чаклары иде. Хатын артыннан килгән мал белән бер юлы аякка басты. Шуның белән бергә элекке хатыны Бәхрия бөтенләй ялчы, асрау дәрәҗәсенә төшеп калды. Ул эшчән, тырыш һәм Алласыннан, кеше теленнән бик куркучан иде. Бу йортка төшеп, 2 ай үтмәде, Сабира аның җилкәсенә менеп атланды. Көндәшен бөтенләй олтанга әйләндерде. Йортта бөтен хуҗалык Сабира кулына җыелды. Барлык кара эш Бәхриягә йөкләнде. 4-5 сыерны иртә-кич ул сауды, көтүгә ул куды, кич ул каршы алды. Кыш көне 40-50 бәрәнне өйгә ябып, ул карады. Иртә-кич сарыкларны кертеп, имезеп чыгаручы ул булды. Икмәк пешерүче, 2 өйнең мичләрен ягучы, идәннәрен юучы, аш пешереп самавыр әзерләп кертүче, барлык кирләрне юучы карт көндәш Бәхрия булды. Ир буларны күрде, ләкин сүз әйтмәде. Тик яшь хатын үзенең көчен иренә каршы да куярга, Шибайның үзенең җилкәсенә табада үрмәләргә итә башлагач кына, яшеренгән каты крестьян тырнакларын чыгарды. Ир хуҗага карышуның ярамавын каты кул белән, ул үтмәсә каеш чыбыркы белән аңлатырга тырышты. Сабира бу кыйнаулардан бик күп газап татыды. Йөзе күзе канланып, бите башы йыртылып, әдәм күзенә күренергә оялырлык чаклары күп булды. Һәр таяктан соң бераз ул йомшарып йөри, иренә сүз кайтармый, ләкин берәр әйбер килеп чыга да, ачудан, әрнүдән йөрәге кузгала. Үзен үзе белештерми, кем очраса, шуның белән әрләшеп талашып китә. Иренә дә барып бәйләнә. Тагы каты кул, тагы таяк, тагы чыбыркы. Ләкин ул тыйыла алмады. Иреннән ашаган кыеннарын
әрнүләрен башкалар өстенә түгә торган булды. Шуның аркасында аның начар холкыннан һәммә кеше бизде. Телдә хатыннар, карчыклар арасында аның турында Сабирага йомышың төшмәсен, Сабира белән каберең янәшә булмасын, Сабирага барганчы эткә бар дип сөйләшәләр. Артында аждаһа дип, гыйфрит дип, кытырган эт дип тиргиләр иде. Ләкин ул көннән-көн байып барган, урыс түрә тирәсендә дә әйләнгәли торган хәлле солдат ефрейтор мужикның хатыны иде. Теләсәләр, теләмәсәләр дә аны ашка чәйгә чакыралар. Ул чакырса баралар. Бурычка әйбер алалар, сораса бирәләр. Алдында әйбәтләп Сабира апа, Сабира җиңги, Сабира килендәш дип дәшәләр. Якты чырай күрсәтәләр иде. Карт көндәш Бәхрия чыдамады. Кышкы бер төндә 2 сыер бер юлы бызаулаганын ялчы кирип әйтте. Хатын туңы бүлә күрмәсеннәр дип бүлмәкчән ыекчан кар өстеннән чыгып абзарга йөгерде. Икесен аналары белән җылы өйгә кертеп япканчы, әллә ничаклы вакыт үтте. Бик каты суык тидерде. Укшып ютәлли башлады. 2 ел шулай өстерәлде дә көзге пычракларның берсендә дөньядан үтте. Аны үлде дип кызганучы булмады. Киресенчә, ярар ичмасам, җаны тынычланды диештеләр. Озын телләр арасына гайбәттә таралып өлгерде. Хасталыгы өстенә Сабира мышьяк биргән икән. Азлап тоз арасында икмәккә сибеп биргән икән диделәр. Тикшерү нитү булмады. Тик Шибай карт кына бик әрнеп кыйнаган чакларда син көндәшеңне агулап үтердең дип шелтәли торган иде. Көндәшеннән соң Сабира бер үзе калды. Шибай бу хатынын бераз авызлыклар өчен аннан-моннан искәнгәләсә дә, бирүче дә, килергә теләүче дә булмады. Сабира өстенә көндәшлеккә берәү дә үзе дә бармады. Иң каты күңелле аталар да кызларын көчли алмадылар. Шулай Сабира бер-бер артлы туып торган балалар анасы булып, ялгызы йортка хуҗалык кылды. Шибайның иң беренче хатыны Бәхрия түгел, аңардан элек ул Мәргыя атлы бер кызга өйләнгән иде. Бусы ел ярым торгач үлде. Алтынбай исемле 2 айлык баласы калды. Бу сабый Бәхрия исән чакта аның канаты астыннан китмәде. Сабираны күрү белән бүредән качкан бәрән кебек акырып кача иде. Карт көндәш үлгәч, үги ана бу малайга кыйналмаган һич бер көн бирмәде. Баланың тамагы тәмле аш татымады. Өстенә башына хәерче кебек сәләмә киенде. Күлмәге ямалмады, юылмады. Шулай үгилекнең каты кулында чыбыркыланып, җәйкене ялангач тәнгә кычытканланып үсә бирде. Сабира үзе күп орлыклы булып чыкты. Барлыгы 11 бала тапты. Буларның 6-сы яшьләй үлде. Берсе сугышта хәбәрсез югалды. 2 кызы, 2 улы өлкән булып дөньяга чыктылар. Ләкин һәммәсе холыклары белән аталары Шибайга тарттылар. Арада Сабираның яратып, кадерләп үстергәне кызлары булды. Бу 2 кыз бер-берсен таптап үстеләр. Аралары бары яшь ярым гына иде. Буйга тигез килделәр, ләкин холыклары бер-берсенә охшамады. Зурырагы Миңниса бик яшьтән үк эш сөючән булды. Кечкенәсе Хәйрниса уен-көлкене, җырны, биюне күбрәк карады. Икесен бөтенләй бер төсле киендерергә, бер дәрәҗә бирне әзерләргә тырыштылар. Ләкин кызлар үзләре бу эшкә 2 төрлерәк карадылар. Зурысы Миңниса ялан эшләрен батырып эшләде. Утауда, урак, пешәндә, ашлык сукканда ирләр белән бер уңайдан җимереп барды. Йортның кара эшләрен, бызау, бәрән карауларны, сыер сауларын тәмләп башкарды. Булардан бушады исә, бирнәсенә тотынды. Көз-кыш чигүенә, каюына, тегүенә утырды. Исәпсез күп сөлгеләр, кижеле ашъяулыклар, чаршаулар, чыбылдык, чылгау, намазлыклар, киндер күлмәкләр, шарфлар, бияләйләр белән кайнашып чыкты. Атасы белән анасы белән шулар өчен елап-елап әрләште. Ләкин кечкенәсе эш хезмәт дигәндә һаман үзенең яшьрәк булуыннан файдаланды. Мин белмим диебрәк качты. Апасы канаты астында бара торгач, чыннан да бу эшләрнең һич берсенә кулы стармады. Кеше алдында сеңлесен уялтмас өчен Миңниса үзе килеп шаярган булып булышып ташлый торган булды. Хәйрниса дөньяның каты хезмәтләрендә апасына таянып, үзе күбрәк уен-көлкегә таба дулкынланды.
Жәй булса, кызларның киндер киптергән тукмаган чакларында беренче шайтан ул иде. Кызлар җыелып тауга чыксалар, сабан туена барсалар, кыз озатырга, килен төшерергә җыелсалар, мең төрле вак хәйләләр белән анасын ризалап, анасыннан елап рөхсәт алучы, апасын үзе ашыктырып, үзе шаяртып киендерүче ул була иде. Аулак өйләрдә, көзге каз өмәләрендә иң күп кытырган, иң күп җырлаган, иң күп биегән кыз Хәйрниса була иде. Берничә тапкыр ишекне юри биксез калдырып, аулак өйгә гармунлы егет кертте. Бер керткәндә, бик әрсезләнә башлагач, егетне югары киштәге аягыннан асып куеп, мәсхәрә кылу көлкесен ул башлады. Аның бу шаянлыгы авылга таралды, гайбәткә керде, барып атасы Шибай картка иреште. Ул, кызларыңны карый белмисең, начар җиргә аулакка җибәрәсең дип Сабираны каты кыйнады. Миңниса белән Хәйрнисага андый урыннарга бармаска дип кисеп куйды. Ләкин үткен кыз тыелмады. Атасыннан, анасыннан эләккән кыйнауларга бер дә исе китмәде. Жарар, үтермәс әле, бер кыйнар да, бер туктар дип карады. Җае чыкса, юнен табалса, аулак өйләргә качып-пысып булса да бара иде. Апасы аны бик ярата иде. Үзенең авыр, басынкы холкын шатлык белән, уен-көлке белән тутырганга, үзендә җитмәгәнне сеңлесендә тапканга аны ярата иде. Таушы җыры өчен, минем сандугач сеңлем дип, уены биюе өчен, минем шикерткәм дип шаярып иркәли иде. Тик бер тапкыр шиккә төште. Авылда Алабауыз дигән кушаматлы бер егет бар. Бай нәрсә. Ялгыз атасыннан башка беркем дә юк. Менә шул чыннанмы, шаярыпмы сөйләнеп йөргән булган ди. Шибай картның Хәйрнисасына яучы җибәрер идем. Апасы Миңниса комачаулый дип әйтә ди. Кыз моны ишеткәч әрнеп куйды. Әгәр аның башы ашасыннан сеңелсенә яучы килә башласа, бу хурлыкка ничек чыдар? Ләкин бу борчу озакка бармады. Җилбәгә егетләр булай сөйләнсә дә, халык авызында үзен яратып, мактап телгә алуларын ул бик еш ишетә иде. Һәм ялгышмады. Теге Алабауызның лыбырдавыннан атна үтмәде, яхшы җирдән башкыда килде. Ризалык сорамадылар. Ләкин Миңниса чит кешеләрдән ишетү буенча йөрәгеннән күнеп, рәхәтләнеп торды. Артыннан сеңлесе куып узганчы үзенә кияү чыгуга бик шатланды. Бу эшләрне апасыннан бигрәк Хәйрниса дулкынланып каршылады. Үз туен көткән кебек, кем икән, нинди егет икән, матур микән дип сабырсызланып көтте. Апаның бәхете икән, кияүе таза, чибәр, кара кашлы, кара күзле, борылып югары күтәрелгән кара мыеклы, уңган, үткен, шаян, уенчак бер егет булып чыкты. Туй чорында иркенләп күрешеп сөйләшә алмады. Аннан атна сайын пәнҗешәмбе килеп, җомга торып, 2 төн кәләш янында кунып китә торган булды. Балдызлар җизниләреннән качмыйлар, һәркемдә шулай. Кияүнең 3нче килүе иде. Өчәүләп чәй эчеп утырганда, тегеннән әнкәсе Миңнисаны чакырды. Кыз йөгереп чыгып китте, байтак вакыт анда чуалды. Менә шул чакта кияү үзенең эчке кесәләрен актарды. Матур буяулы кәгазьдә исле сабын, яшькелт төсле исле май, кечкенә кызыл тартмада иннек, кершән, тагын кызыл кәгазьле, озын чуклы, озын йомшак тәмле кәнфитләр чыгарды. Һәммәсен бер юлы Хәйрнисага төртте дә, әллә нинди калтыраулы борчулы тавыш белән: "Балдыз, мә, сиңа зур сер, миннән бүләк, берәүгә дә әйтәсе булма берүк", диде. Кыз ни кылырга белмәде. Ялт-йолт тирә-ягына каранды. Һәммәсен күлмәк җиңенә тыгып җибәрде, яшь йөзенә кызыл кан йөгерде. Тиз торып шәлен ябынды да: "Апай, син кая? Озак йөри дип сиңа җизни ачуланамын да", диде. Апасын эзләп, Миңниса артыннан аны чакырырга чыгып югалды. Шул көннән җизнә белән балдыз арасында нечкә җеп сузылды. Ике күңел, һәр икесе бик курыккан, каушаган хәлдә бер-берсенә тартыла торган булдылар. Апа һич бер әйбер белмәде, һич нәрсәдән шикләнмәде. Тик бер вакыт җизнәсе киткәч, Хәйрнисаның күз эчендә тәгәрәргә әзерләнгән бер бөртек яшь күреп, гаҗәпкә калды. Ләкин миенә бер төрле дә начар уй килмәде. "Ни булды?" дип сорады. Хәйрниса гадәттәгечә шаркылдап көлде.
не булсын, шүп кірді дейді. Тағын бір вақыт, кияу үй буендағы кішкене бақшаның тікмәләренә сөйәлгән дә, ялгызы гына, ақырын гына моңланып тора. Миңниса аяк іші белән килде, құлақ салды, тағын біраз гаҗәпсенде. Елама балдыз, калдырмам ялгыз. Елама балдыз, калдырмам ялгыз. Елама балдыз, калдырмам ялгыз. Кияу менә шул сүзләрне авыз эченнән һаман көйли дә көйли. Хатын начар әйбер уйламады. Шулай шул, балдыз апасыннан матур булырга ярамый шул дип, билгесез бер күңелсезләнү эчендә югалды. Җәй көне Миңниса ата йортыннан кияу кайната йортына озатылды. Кияу белән кыз башта 15 көн сайын, аннан ары ай сайын диярлек бу өйгә кунакка килә торган булдылар. Кышкы чилләдә бер кунакка килгән чакта балдыз үзенең җизнәсенә авыр куркыныч серен әйтте. Карынымда 3 айлык балам бар диде дә, йөзен каплап кызарып, абзарга сыерлар, атлар арасына качты. Бу аның өчен чыннан да һич бер төрле чарасы күренмәгән искиткеч зур кайгы иде. Кыз башта аңламады, аңлагач ышанмады. Ышангач, зур дилбегә алып, абзар ирлегенә асылырга уйлады. Бик яр ташыннан тирән суга ташланмак булды. Ләкин аның яшь, сәламәт тәнендә тереклек куәте бик артык көчле иде. Үлемгә бара алмады. Үлемнән качты. Бу хурлык белән яшәргә дә мөмкин түгел иде. Ходаем, ни эшлим, башымны ташка ырыйммы, бер якка чыгып качыйммы, кая барыйм? Менә шундый газап вакытында ул серен ачты. Җизнәнең тамагына аш бармас булды. Төнлә күзенә йокы кермәде. Шулай газап эчендә әйләнде дә, икенче көн бер аулак туры китереп әйтте. Акыл таптым, әйткәңнән сора. Безгә бер айга утырмага бар. Шунда өйрәтермен, елама диде. Ата-анасы Хәйрнисаның апасына утырмага баруына каршы тормадылар. Кыз үзенең зур кайгысын каплар өчен тегү-чигүләрен, каюларын алды да җизнәләренә утырмага китте. Кияүнең чарасы булай иде. Кыз үзенең кайгылы серен бөтенләй икенче төстә әйтеп, апасы Миңнисага сөйләячәк. Авыл егете аулак өйдә көчләде, шуннан балага уздым. Хәзер 4 айлык дип әйтәчәк, бер чара табуын үтенәчәк. Хатын түзмәс, иренә сөйләр. Ир җизнә акыл бирер. Мәсәйле башта им-тымчы, күрәзә сихерче чуаш карчыгы бар. Бала төшерергә дә бик оста икән. Чакырган җиргә 10 сумга үзе бара икән. Ирне бер хөкем эшендә шаһид итеп калага алдыралар. Менә шунда киткәндә, ул үзе сихерче карчык белән сөйләшер, аңа кайчан килергә икәнен әйтер. Балдыз мондый куркыныч чараны ишеткәч, сабый бала кебек үкереп елады. Ләкин башка юл юк иде. Җизнәсе калага киткәч, караңгы бер төндә юлаучы чуаш карчыгы белән чуаш карты бу йортка кунарга төштеләр. Карт тышта ат чана янында озак торды. Аннан соң мал өенә кереп, мич башында йокларга ятты. Карчык үзенең саргаеп, каралып кипкән, тамырлары чыгып каткан ябык каты куллары белән Хәйрнисаның тәннәрен, билләрен, эчләрен сыйпады. Әзерләп алып килгән әрем кайнатмасын көчләп эчертте. Бу гаҗәп бер тәмсез, әче нәрсә иде. Шуннан 2 сәгать үткәч, кызу ягылган кара мунчага алып барды. Кызны ләүкәгә сузып яткырды. Апасы Миңнисадан ут кебек кызган ташка чүмешләп су салдырды. Мунча җәһәннәм кебек кайнады. Кызуга чыдарлык хәл калмады. Сулыш алырга һава бетте. Чуаш карчыгы үзе кызның түзә алмый акыруына карамастан ләүкәдән туктаусыз әйләндерә башлады. Тагы сал, кызу җитми дип акырды. Миңниса белән Хәйрниса үләбез бугай, үтерә бугай дип башларын югалттылар. Ләкин каршы торырга хәлләре булмады. Чуаш карчыгы шул җәһәннәм кызуы кебек мунча ләүкәсендә өстеннән шыпырдап тир аккан, хәле бетеп хушыннан язар чиккә җиткән кызны һаман туктаусыз әйләндерде дә карт сөяк тезләре белән кызның эчен үтерердәй авырттырып, чәнчтереп басты, изде. Тагы сал, кызу юк дип пышылдады. Тагы әйләндерде. Тагы тизе белән кызның эчен, карынын изде дә, үзе үк артка ташланып, мунчаның ишеген, төнлеген ачып җибәрде.
Шул төннүк баладан құтылғанлык билгеле булды. Бер атна үтүгә инде Хәйрнисаның хәле, сәламәтлеге үз җиренә кайтты. Ләкин элекке җиңел, уенчак, шат кыз кайтмады. Бу бәхетсез гыйшык, бу куркыныч, авыр хәлләр аның ниндидер шатлык тамырларын кискән кебек, ниндидер яшьдәр чишмәләрен корыткан кебек булдылар. Ул элекке матур уенчак җиңел музыкалы тавышында югалтты. Элекке шаян сөю җырлары аның теленә ничектер килми башладылар. Ул озын, авыр көйләргә салып, хәсрәт җырлары белән моңлана торган булып китте. Шуның белән бергә җизнәнең дә, апа белән кызның да, өчесенең дә башына бер-беренә әйтелмәгән кайгы кереп утырды. Хәйрниса 17 тулып, 18-гә чыкты. Яучылар, башкыдалар йөриләр. Әле хәзергә төрле сылтаулар чыгарып Шибай картны тотып киләләр. Ләкин ул бит үз сүзле хуҗа. Бер киреләр, ике киреләр дә өченчесендә һич кемгә киңәшмичә үк килешеп тә куяр. Ничек тә бит матур, үткен Хәйрниса гомергә ата йортында тора алмас. Бер көн кияүгә чыгарга туры килер. Менә шул вакыт ни булыр? Шул вакыт тагын нинди авырлыклар басарлар. Күптән түгел Бикъярның Рәгыя дигән бер кызны кияүгә биргәннәр иде. Башта ук гайбәт күп иде. Егет туй вакытында 4 көн кунды да яңадан килмәде. Кыз да, аталары да ил алдында мәсхәрә булып, дөнья йөзенә күренә алмаслык хурлык эчендә калдылар. Шундый авыр, куркыныч борчулар астында ел ярым үткәч, Хәйрнисага көмешче Әфтах дигән егеттән яучы килде. Артык мактарлык түгел. Борган кара мыеклы баһадир җизнәдән соң тәбәнәк буйлы, кысык соры күзле, саргылт йөзле Әфтах әлбәттә әллә кая югалып кала иде. Ләкин җизнә дә, апа да әйбәт, сабыр кеше дип димләштеләр. Тагын нинди хурлыклар күрәсем бар икән. Илаһым хуҗам дип, кыз төнге күз яшьләре эчендә туен көтте. Ул һәммә нәрсәгә риза иде. Кыйнасын, суксын, ач тотсын, тик ил алдында мәсхәрә кылып ташлап китмәсен. Мин алдандым, хур булдым дип тавыш чыгара күрмәсен. Кыз менә шуны теләде. Аягын үбәрмен, йөргән җиренә туфрак булырмын дип, эченнән нәзерләр, сәдакалар әйтте. Җизнә үз ягыннан чаралар күрде. Туй якынлашкан сайын юк йомышны бар итеп, Бикъярга бабаларына килә торды. Ничек үткәрү якларын кайгыртышты. Өндәүчеләрнең зуры башы итеп, Бәдгытдин атлы бер якынын җибәртә алды. Моның мәгънәсе шунда чыкты. Гадәттә кияү үзенең аталары, кодалары белән бергә аерым чанада туйга килә дә, никах укылганчы өндәүченең йортында берничә сәгать вакыт үткәрә. Аннан соң гына кыз катына алып барып, зифафка биклиләр. Менә шул өндәүче йортында үткән берничә сәгать вакытны җизнә үзенчә файдаланырга уйлады. Бәдгытдин шаярып әйтте: "Үпкәләр бит, кияүне нигә әзрәк сыйламыйсың? Ул төшерергә ярата бугай", диде. Үзенең мужик исәбендә егетне кыз янына бераз кызмача кертүне уйлады. Кияү чыннан да кире какмады. Чәй аш арасында аңа бер чинаяк бирделәр. Ул йотты да җибәрде. Ичкән кебек тә булмады. Тагы бирделәр. Тагы да аударып кына салды. Тагы ичте. Ләкин аз гына да исермәде. Тик күзләренә бик нечкә генә томан пәрдәсе күтәрелгән кебек булды. Җизнә борчылды. Инде Алланың үзенә тапшырдым, диде. Туй искиткеч шыма үтте. Егет үзенең яшь кәләшеннән бик канәгать булды. Апа белән сеңелнең бәхете башларыннан ашты. Хәйрниса өчен иң зур бәхет кияүнең аңа ышануы булды. Менә шул ышаныч өчен кыз аңа үзенең тулы, тирән мәхәббәтен бөтенләй бирде. Шул ышаныч өчен ярым крестьян, ярым буак һөнәрче, көмешче Әфтах кызга дөньядагы һәммә илләрдән яхшырак, кыйммәтлерәк булып китте. Аның йөрәгендәге теге авыр, куркыныч серләр әллә кая төпкә төшеп, кара кан булып утырып калдылар. Өс якны тыныч бәхет каплады. Йөрәкнең менә шул ике төрле кайнашы Хәйрнисаның бөтен гомеренә һәр вакыт, һәр кайда үзен күрсәтә торган тирән эз калдырды. Кыз язмышы, кызларның алданышы, кызлар турындагы ялган гайбәтләр күтәрелеше аның йөрәгендәге төпке кара канны кузгата. Аның тынычлыгын ала торган булдылар.
40 яшькәчә күп хәл кичерде. Ләкин бу тынычсызлыктан һичбер вакыт котыла алмады. Энесе Закирны өйләндерү турында сүз кузгалгач, Хәйрнисаның күңеле аз-маз дулкынлана башлаган иде. Килешеп кайткан Гөлбану турында озын колакның начар гайбәтен ишеткәч, ул түзмәде. Һич кемгә белдермәстән, Сәрби карчыкны чакырды, сәдакага бер күлмәк бирде дә, тегермән биясе аша үзән елга болыннары буйлап аны Караюргага җибәрде. Урам гайбәте белән кайтма, Мәфтуханы күрергә тырыш, читләп тә сораш диде. Ләкин карчык төпле бер әйбер китерә алмады. Мәфтуха гәрчә Хәйрнисаның килен булып төшкән авылыннан булса да, гәрчә алар бер-берсен яратышкан кебек йөрсәләр дә, ул Хәйрнисадан бигрәк Гөлбануның матур җиңгәсе, аның якыны иде. Ике уртада йөргән яучы карчыкка әйтте: "Ахиратым Хәйрнисага әйт, юк белән баш авыртырып йөрмәсен, бик әйбәт. Менә дигән кыз, яңа 17-гә чыкты. Ул Лотфый кибетче егет белән бар гайбәт шул гына. Үткән җәй урман буенда печән җыганда бергә туры килгәннәр. Шунда егет агач арасында сагалап торганда, кызны кычкыртып кочаклап үпкән. Кыз елап абзаларына, җиңгәләренә сөйләде. Менә бар гайбәт шул гына. Башка бер нәрсә дә юк, юкка борчыла күрмәсен" диде. Хәйрниса бу җаваптан тагын тирәнрәк борчылды. Әйтергә яраганы бу булса, тел төбендә яшереп калдырганы күп микән дип уйлады. Әткәсе Шибайга елап әйтте: "Һәр җиргә улларыңны гына йөртәсең. Үткән туйга апа барды, бусына безне җибәр" дип ялынды. Сабира бу кызын яратмый иде. Исәбе Миңнисаларны алып бару иде. Талашып караса да, картын җиңә алмады. Хәйрниса ире белән бергәләп Караюргага, Гөлбануның туена бара алды. Кызны ул чын күңеленнән яратты. Закирга әйбәт хатын булырында сизенде. Аның курыкканы теге юк-бар гайбәтнең таралуы, шуларның егет колагына ирешүе иде. Бу куркынычлар Гөлбану белән үз язмышын бәйләгән кебек булды. Анасы Сабираның анда, туйда чагында ук чыгарган талашларына, өйгә кайтып кермәс борын тагын шул ызгышларны кузгатуга, аның борчылулары менә шуннан килде. Ул анасы Сабираның авыр холыклы икәнен 40 еллык гомерендә үз җилкәсендә татыды. Закир булай әйбәт егет үзе. Ләкин кайбер вакыт бик бер катлылана. Анасы сүзенә ятып, муенсызланып та куйгалый. Әгәр әткәсе Шибай карт исән торса, тагын бер хәл инде. Аның өлкәнлеге, каты куллылыгы бар. Ул улларын да, Сабираны да таяклабрак булса да, кеше алдында хурлыкка төшермичә җитәкләп илтер. Ләкин аның да яше 70-кә таба карый. Үзе һаман авырый. Үткән ел яшь айгырдан егылып, билен, аркасын имгәтте. Шуннан бирле һаман сызлана. Әгәр ул үлеп китсә, монда инде җәһәннәм булыр. Башкалар ызгышырлар, тиргәшерләр дә, эләктерә алганнарын күтәреп, айрылып чыгарлар. Закир төпчек. Ул бит төп йортта калырга тиешле. Әле хәзердән ук булай җенләнгән анасы, Шибай карт үлеп, йөгәнсез, авызлыксыз калса, зур уллары ташлап чыкса, бәйләүдән ычкынган эткә әйләнер. Үзе дә хур булыр. Бөтен нәселне дә ил алдында мәсхәрәгә калдырып бетерер. Хәйрнисаның уйлары үзеннән Гөлбануга, аннан атасының авыруына, анасының холыксызлануларына күчеп, һич кайда җавап тапмыйча күп буталганнан соң, җәмәгать эчендә үзенең каты гадәт йолалары буенча яшәгән һәрбер крестьян хатын өчен иң зур көч булып танылган нәрсәгә, ил алдында мәсхәрәгә калу, халык алдында хур булу, бөтен нәселне оятка салу кебек куркынычларга барып терәлде. Гөлбану белән үзен шул куркынычка иң якын торган корбан кебек тойды. Туйдан кайту белән Шибай карт Сабираны кыйнап ташлагач, тәһарәт алды да, таягын таянып мәчеткә икенде намазына китте. Хәйрниса энесе Закир белән сөйләшеп, аның күңелендәге туй, никах, яшь чибәр кәләш шатлыкларын тагын дулкынландырды да, кыйналып идәнгә ыргытылган анасына керде. Ләкин бу хатын нык икән. Хәйрниса барып кергәндә, яңадан аякка басты, елау һәм ачу тавышы белән хурланып акырынды. Айыртам, айыртам дигәч айыртам.
Шул сайысканнарның әллә нинди этләр белән өстерәлгән кәнтәйләрен килен итеп үз йортыма кертер хәлем юк. Әдәм мәсхәрәсе. Шуны аертмасам, исемем Сабира булмас диде. Тузган чәчләрен, йыртылган күлмәкләрен юнәйтә башлады. Ишек ачты да йортка улы Закирга «Монда кер» дип кычкырды. Зәһәрләнеп аны әрләргә, аңа ат койрыгында, башкасын да, сайысканын да сөйләп бирергә әзерләнде. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Он 9-нчы бүлек. Ләкин төп хуҗалык аның кулында түгел иде. Шибайның картлыгы да басты. Бил чәнчүләре көчәеп, айлар, атналар тора алмый да яткалады. Шулай да авызыннан җаны чыгып киткәнче, тезгеннәрнең һичберен һичкемгә бирергә якын килмәде. Хатыны ничаклы дуласа да, егет кияү Сабирдан бигрәк Шибай карт өргән җил уңаена бара иде. Аның күңелен, йөрәген тутырган шатлык, бәхет дулкыннары кайбер вакыт анасы сүзе белән каралып киткәләделәр. Ләкин буларның шишмәсе Закир белән Гөлбануның яшьлегендә, 2 яшь йөрәкнең бергә тоташып ялкынлануында иде. Башта атна сайын, аннан 15 көнгә бер тапкыр егет үзенең яшь кәләшенә кияүләп барды. Моның өчен яшь кара айгырны солыдан чыгармады. Төсе югала дип, яхшы чанасын башка берәүгә дә җиктермәде. Бикәченә бүләк өчен акча кирәк булганда, Шибай саранланып, җитәрлек бирми башласа, өсәктән урлап иген сатты. Кара юргага яшь кәләшкә барачак пәнҗе шәмбеләрне алдан бармак белән исәпләп, келәт бүрәнәсенә балта белән чабып билгели торды. Ул бөтен кышын, язын җимереп эш эшләсә дә, йортның барлык мәшәкатьләрен җилкәсендә алып барса да, күңеле белән һаман Нурый карт йортында, матур җыелган кияү бүлмәсендә, үзенең тулы шатлыгы Гөлбану янында яшәде. Печән өсләре якынлашу белән инде кыз озату, килен төшерү чорлары керер. Егет моны һаман уйлап, үзенчә алдан әзерләнмәк булды. Бердән бер сердәше Хәйрниса апасы килгән чакларда аның белән киңәшә торды. Менә шулай барганда, аның шатлык белән тулы күңелен көтелмәгәнрәк яктан сындырып җибәрделәр. Базарда юк кына нәрсә өчен теге сыер аяк Хәмди белән әрләшеп китте бит. Бу юнсыз нәрсә икән. Аз сүзне кабартты да уеннан уймак чыгартып куйды. Нәрсә ди? Әйди, беләбез инде, борныңны бик күтәрмә ди. Синең үзеңне дә кеше ачкан чирәмнәрне генә сөрергә өйрәнгән диләр бит. Бу сүзләрдән талашны тыңларга җыелган барлык кешеләр эчләрен уып, «Ну, сыер аяк икәнсең, каптырдың бит Закирны» дип шаркылдашып, хахылдап көлештеләр. Егетнең күз алды караңгыланды. Ата-бабасы белән сүгеп, сыер аякның өстенә ташланды. Кыйнарга бирмәделәр. Бу хурлыгыннан ни эшләргә белми, әрнеп, башы катып өенә кайтты. Бүген кәләшкә барасы көн иде. Теш ауды. Тарантас чыгарылмады. Айгыр абзарда, улакта ялгызы кешнәп, хуҗа егетне көтте. Шибай үзенең урамга таба салынган өенең тәрәзәсеннән берничә тапкыр карады. Ат җигелмәүгә гаҗәпсенде, ләкин дәшми кичерде. Атна үтеп, 2нче пәнҗешәмбе, 3нче пәнҗешәмбеләрдә шулай калдылар. Айгыр чыгарылмады, тарантас җигелмәде, егет кәләшкә бармады. Тегендә кара юргада Нурый карт өе өстендә кара кайгы капланды. Кияүнең үз вакытыннан 3 атна үткәч тә килмәве, җитмәсә тагы бер төрле дә хәбәр әйтеп җибәрмәве, бу инде һичкемнең башы күтәрә алырлык эш түгел иде.
Гөлбану борчылып, ашау-эчүен оныта торган булды. Хурлыгыннан кеше күзенә күренергә, кеше белән очрашырга кыенсына башлады. Төннәрен мендәргә капланып елап үткәрде. Бәхетсезлек баскан кебек булды. Башта яучы килеп йөргән чакларда кибетче Лотфый аның йөрәген алган бердән-бер егет кебек иде. Гәрчә араларында шул урман буенда печән җыйганда агач астыннан йөгереп чыгып, кочаклап үбүдән башка һичбер нәрсә булмаса да, гәрчә аларның бөтен якынлыклары уракка, печәнгә, суга йөргәндә очрашкалап, күз кысу, каш сикертүдән күп үтмәсә дә, гәрчә аулак өйдә ишек төбендә кешедән качып-пысып бирешкән ашыгыч вәгъдәдән, 2 тапкыр алышкан бүләктән башка һичбер нәрсә белән алар багланмасалар да, туйгача Гөлбану үзен Лотфыйныкы дип, Лотфый үзенеке дип уйлый иде. Башка һич берәүгә бармаска, көчләсәләр качып Лотфыйга ябышып чыгарга эченнән ант итүләре тик менә шуңа нигезләнгән иде. Кыз бирелеп, туй башланганда, егетнең бер нәрсә дә эшли алмавы, шул ат койрыгыннан башка бер һөнәр дә күрсәтмәве Гөлбануның яшь күңеленә яра булып төште. Лотфыйдан йөрәген суындыруга, ул мине яратмаган икән, булай шаярган гына икән дип уйлауга сәбәп булды. Шул яраланган йөрәк өстенә Алланың тәкъдиргә язып куйганлыгы капланды. Кыз үзен язмышта Закирга билгеләнгән икән. Шул тәкъдирдән узып бер кая да бара алмыйсың икән дип уйлады. Шулар белән ул ничектер акрын-акрын Лотфыйдан китте. Тәне белән генә түгел, күңеле, җаны белән дә Закир куйнында җылы тапты. Бар насыйбы шунда гына бугай дип йөрәген беркеткәнгә охшады. Лотфый каядыр түбәнгә, артка таба чигенеп, акрын-акрын бөтенләй югала башлады. Кияүнең биргән шатлыгы ни чаклы тулы булса, Лотфый шул чаклы ерагайды. Ләкин Закир белән 2 ара күңелсезләнгән чакларда, кайнана Сабираның зәһәрләре килеп бәрелгәндә, кибетче егет тагын күтәрелә. Кызның йөрәгендә тагын Закир белән янәшә урын өчен талаша башлаган кебек була иде. Мондый вакытларда Гөлбану үзенең печән җыйганда үбешкән көнен дә, аулак өйнең ишек төбендә очрашкан, вәгъдә алышкан, бүләкләшкән минутларында сагынып куя. Кайбер вакыт, илаһым хуҗам, нигә булай икән? Нигә миңа Лотфыйны язмадың икән дип кайгырып та ала иде. Закир эш атна кичеккәч, кызның йөрәгендәге бу икеләнү тагы көчәйде. Ул тагы язмышны, тәкъдирне уйлап, Закир урынында нигә Лотфый булмады икән дип, ялгызы күз яшьләрен түкте. Ләкин үзеннән һичбер адым атламады. Сердәш җиңгәсе Мәфтухага күңелен ачмады. Бу тик йөрәкнең тамырларын акрынлап кимерә торган бер авыр хәсрәт зәһәре кебек. Кан белән тамырлар буенча гына әрнетеп йөрде. Кыз шул хәсрәтләр эчендә көйгәндә, ата белән ана бер-беренә әйтми 2 яктан эшкә тотындылар. Фәтхия үзенең балаларының кендек әбисе Камәрия карчыкны чакыртып чәй эчертте. Үзән елганың болыннары буйлап тегермән биясе аркылы чыккач, кай урамнарга борылырга икәнен өйрәтте дә Хәйрниса кодачага җибәртте. Бу ни хәл? Үзе дә юк, хәбәре дә юк. Ил алдында хур булдык ләбаса дип әйтергә кушты. Нурый карт күп ел гомер итеп, мондый мәсхәрәне күрмәгән иде. Шибайга кеше аша әйттерде. Безнең алай кирәксез балабыз юк. Әгәр киреләсәләр, туры әйтсеннәр, бердән-бер кызыма минем өемдә урын җитәрлек дидертте. Бу хәбәрләр бару белән Шибайның йортында сүз, гайбәт, ызгыш башланды. Ләкин Закир атасының кара халык, кара сарык ул. Безнең мужикның юк-бар сүзенә колак салсаң башың югалыр. 300 тәңкә мәһәрне уен дип беләсеңме? Атаңның чәче юкка агармаган дигән сүзләреннән соң яңадан тарантасны чыгарып майлады. Сулыдагы яшь айгырны кыргычлады. Үзе крестьян кияүләрчә бары белән киенде. 2 кесәгә бүләкләр салды да тагын кара юргага кәләшкә китте. Бу аның соңгы кияүләве иде. Атна-10 көннән киленнәр төшерү башланачак. Аңарчы кияүнең анасы янына бер кеше утыртып, кодалар йортына килен сорарга барып кайтачак. Аннан соң Закир
Кимәгә 3 ат җигеп, кучер утыртып, яшь бикәч Гөлбануны Кара Юргадан бик ярга алып килергә барачак. Шулай итеп, кыз атасыннан кайната йортына бөтенләй күчәчәк. Ләкин монда инде Сабира үзенең актык көчен җыеп сугышка әзерләнде. Килен сорарга бару дигән сүз чыгу белән, ире балалары алдында кытырып китте. Юкны сөйләп торма, булмас, булмас дигәч булмас, ата кайгынам. Шул сайысканнарга килен сорарга дип аягымны атлар хәлем юк. Ул менә шулай кискен башлады. Шибай карт авырып ята иде. Шулай да кызмады, бераз көлде. Ярый, алайса менә кызым Хәйрниса барыр. Аны Кара Юргада яраталар, кодагыйлар да тыныч булыр диде. Шулай бит, кызым, барасың бит, дип Хәйрнисадан сорады. Ләкин бу аптырады. Белмим, әткәй, ничек инде ул илдә юкны. Әнкәйдән узып мин барыйм. Кешеләр көләр ич, диде. Карт туктамады. Ни эшлисең бит? Көлсә көләрләр инде. Анаң бармагач бүтән кемне җибәрәсең? Алайса менә бик яр белән Кара Юрга арасында болын буйлап һаман йөри торган карчык бар. Шуны җибәрик, сыйланып кайтыр, ярыймы? Шулай иттереп, бүген ул Сабираны кыйнамыйча ук җиңде. Закир эшнең кая таба барганын чамалагач, ат җигәргә тотынды. Алтынбай Шибайның кушуы буенча 12 яшьлек улы Миңлегалимне тиз-тиз юындыртты, киендертте. Хәйрниса килен сорарга китәчәк анасының тарантасына барлык кирәк яракларны куйды. Палас салындырды, киез түшәде, 2 мендәрне кабартып артка терәде, кучер астына күчтәнәчләрне тыкты. Ул арада инде кунакка бару шатлыгыннан авызы колагына чайырылган Миңлегалим чыбыркысын тотып, зур күк ат җигелгән тарантасының кучерына менеп үк утырды. Мондый бәхет аңа сирәк эләгә иде. Инде карт әнкәй тагы яңадан кирелегенә күрмәсә ярар иде дип, йөрәге леп-леп итеп торды. Шатлык белән ялтыраган күзләрен ишектән ала алмады. Сабираны җиңгән нәрсә ире Шибайның тискәрелеге булды. Кара Юрга сайысканнарына килен сорарга баруны күңеле бердә теләмәде. Үзе бармагач, берәү дә бармас. Шулай итеп, бу хәерсез кодалыклар үзеннән үзе юкка чыгар дип уйлады. Ләкин Шибай моңа бирелерлек күренмәде. Сабира бармаса, кызы Хәйрнисаны озатачак. Әгәр ул йомшакланып, илдә юкны әнкәйдән узып мин ничек барыйм дип торса, зур улы Алтынбайның хатыны Фәүзияне җибәрәчәк. Бу оятсыз илдә юк дип тормас. Кайнатам кушкач нигә бармаска дияр дә, килен сорарга чыгып китәр. Бусы инде Сабираны бөтенләй кимсетү, кеше алдында мыскыл итеп көлү булачак. Менә шул төрле катлаулы әрнүләр эчендә Сабира тешен кысып зәһәрләнде. Өйдәгеләрнең һәммәсен, ирен дә, улларын, киленнәрен дә, кызы Хәйрнисаны да үзенә дошман итеп тойды. Ничек, кайда, кайчан буларның һәммәсен бер әрнетергә исәпләп юынды, киенде дә җигүле атка чыгып утырды. Шулай Сабира Кара Юргага килен сорарга китте. Җәй үзенең бөтен байлыгы белән тулышып, матурланып өлгерде. Арышлар баш кысып, серкәгә утырды. Хәзер инде карасу яшел яланнар өстендә бик аз гына, бик сыек кына төс белән сары алтын дулкыны башланды. Сулылар, бодайлар буйга үсеп, куе яшел дәрьядай җәелеп яталар. Карабыдай үзенең тәмле исле гаҗәп матур ак чәчәген кыеп, акрын-акрын карасу кызгыл төскә керде. Тауларның, болыннарның сөрелмәгән чирәмнәрнең үләннәре чәчкән ашлык кебек куерып, озын булып тездән югары күтәрелделәр. Җир җиләге кызарып пеште. Берлегән, кайын җиләге менә бүген иртәгә өзәргә тулышып киләләр. Кояш астында кызарып, янып утырган тәмле чияләр хәзер өрелеп, каралып баралар. Үзенең киң яфраклары эчендә нечкә, нәзек, тәмле кура җиләге аксыл сарыдан кызарырга чамалап, кояш нуры астында кызынып утыра. Менә шул килен төшерү, кыз озату мәшәкатьләрен генә кичергәч тә, болыннарда саф-саф тезелгән чалгылар яңгырый башлар. Берничә көн үтүгә, ак җиңсәләр кигән җитү кызлар, яшь киленнәр җырлап-җырлап
актырмалар белән пешән җыярлар. Аннан соң арыш урагы, ул да бетәр-бетмәс, каты ашлык ураклары ялганыр. Менә алда шулай эш тора. Шибай моны күз алдында кебек күрде. Сабираны кара юргага килен сорарга озаткач, хәленең бик шәп булмавына карамастан, ат иярләтте дә ашлык карарга, пешәнгә кайчан төшү турында күз салырга дип, яланнарга чыгып китте. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Егерменче бүлек. Бик ярлар һәммәсе киенеп ясанып, урамнарга агылдылар. Салам түбәлиләр, кәкре-бөкре тыкрыклар, кыймалар, текмәләр, читәннәр һәммәсе бер туктаусыз әле анда, әле монда йөгерешеп кайнашкан аллы-гөлле күлмәкләр, зәңгәрле яшелле, кызыллы сарылы шәлләр дулкыны эчендә калдылар. Кара бишмәтләр, җиңсез камзуллар, кайсы ыек башлы чабаталы, кайсы итекле, кырма бүрекле көяз егетләр шул купшы шәлләр, яулыклар арасына сибелделәр. Бүген 7 кыз китә, 9 килен килә. Менә шул 16 йортның һәр берсендә кеше кайный. Һәр берсенә малайлар җыелалар, егетләр, кызлар өер-өер килеп, берсен озатып, икенчесен каршы алып, өченчегә, дүртенчегә бер-бер артлы барып өлгерергә, тормышның бу бәйрәмле, сирәк шатлыклы көнен бөтен тулылыгы белән алырга омтылалар. Бу шатлыклы бәйрәм көннең уйнак дулкыннарыннан читтә калырга берәүнең дә күңеле риза булмый. Берәүнең дә начар күренәсе, ямсыз чыгасы килми. Кызлар алдагы атнада ук моның кайгысына керештеләр. Кулыннан килгәне яңа күлмәк тектерде, яңа шәл алдырды. Моңа хәле җитмәгәннәр шундый көннәр өчен генә күз агы кебек итеп саклап килгән кадерле күлмәкләрен чыгардылар. Кирәк җирен төзәттеләр. Аякка ак бәйләм ыек, өстеннән күн ката табарга тырыштылар. Ул булмаса, чабатаның кичкенәсен, яңасын, матурын сайладылар. Белгәненчә, һәр кем тапканынча, биткә аппак итеп кершән якты. Бит алмасына нәкъ уртага кып-кызыл ясап иннек сөртте. Бик саклап тоткан сөрмәсен тартты. Чулпылар, алкалар, беләзек һәм йөзекләр белән бизәнде. Шулай киенү, ясану дәрте, күлмәк, шәл кайгылары дулкынланып ташты. Гайбәтләр чигеннән артты. Башкаларның яулыгыннан, акшар кебек агарган, кызыл алма кебек уртасы кызарган битләреннән көлүләр, көяз, кыланчык, чытлык, куштан дип мәсхәрәләп көлүләр үзара сүздә чаткыланып очтылар. Шулай көлә торып та, әгәр үзләре булдыралса, тагы да ныграк көязләнергә, тагы да катырак куштан, кыланчык булырга, тагы остарак чытлыкланырга омтылулар кара каршы бәрелештеләр. Шул кара каршы бәрелешләр, ярышлар эчендә һәр бер кыз үзенең сөйгәне алдында, барлык егетләр каршында да һич кемнән ким булып күренмәскә, күңелләрне ауларга, йөрәкләргә мәхәббәт орлыклары чәчеп үтәргә теләде. Очраса, бер карашуны, уңай чыкса, бер күз кысып, каш сикертеп үтүне өмет итте. Кызган йөрәкле кызлар дулкыны үзенең сихерле көче белән яшь җилкенчәк егетләрне яшерен җепләр белән баглаган кебек, үз артларыннан үз күләгәләре кебек ияртеп йөртте. Булганы итеген, булмаганы яңа чабатасын киде. Кырма бүрек әзерли алмаса, матур кәләпүш тырыштырды. Саклап кигән бишмәтен, булмаса камзулын кагып төзәтеп чибәрләтте.
Сөйгән кызы биргән кызыл яки яшел яулыкны чиккән ягы белән кесәдән тышка салындырды. Шул үзенчә барынча, хәлле-хәленчә ясанып, һәр егет урамның кайнаган дулкынына ташланды. Теләгән кызын күрермен дип, бәлки бер сүз әйтермен дип, бәлки уңай чыкса, яшерен очрата алса, кызарган бит алмасыннан, янган ирененнән үбәрмен, бәлки вәгъдәләшермен дип дәртләнде. Шул дәрт ялкыны аның гәүдәсен җиңеләйтте. Аягына тизлек, күзенә йөзенә яшьлекнең нурын балкытты. Бүген бик яр урамы менә шулар белән кайнашты. Төш ауып барган вакытта Шибай картның йортын, урамын, абзар буйларын каплап алган менә шул егетләр, кызлар, ирләр, хатыннар дулкыны өстеннән «Килен килә, килен, килен килә, килен» дип сузып, ай-хайлап акырган күмәк тавыш күтәрелде. Өйдә аш-су эчендә кайнаган кунак Хәерниса моңардан аптырап калды. Әле ит тә пешеп өлгермәгән, бәлешләр яңа мичкә кергән, бу ничек бик иртә киләләр диде. Өй буйларын, бакча, читән, келәт тирәләрен сырып алган хатын-кыз дөньясы бер яктан икенче якка ташланды. Йорт кызыллы, яшелле, аллы зәңгәрле күлмәкләр дулкыны белән уйнап алды. Ирләр, егетләр капкага, урамга таба атларны каршы алырга атылдылар. Шибайның йорты турында бөтен киң урам халык туфаны белән капланды. Һәммә кеше түбәнгә, үзән елга күпренә, болынга таба күз ташлады. Ләкин малайлар алдаганнар икән. Аннан кылынлы бия җиккән бер кырлайчы арыган атын кыйнап чак атлатып килеп ята. Башка берәү дә юк. Зурларны булай ялган белән кузгата алганлыклары өчен малай шалай тагы бер кат шатланышып, кычкырышып шаулаштылар. Килен каршы алучылар тагы йортка, койма буена төркем-төркем булып сибелделәр. Бик ярдагы кебек, Кара Юргада да шулай бөтен яшьләр кыз озату, килен төшерү көненең шатлыгы эчендә урамнарда дулкынланып кайнашалар иде. Монда малайлар ялганлап кычкырып, халыкны урамга чыгарган вакытта, анда Нурый карт өендә Гөлбануны затырга җыелган исәпсез-хисапсыз егетләр, кызлар, бала-чагалар кузгалышы эчендә ашыгыч ат җигүләр башланды. Закир егет җилән шаярмасын дип, зур кимәне, повозка, үзе карап майлатты, эш атны үзе карап, катнашып, үз күзе алдында җиктерде. Аның белән бергә һәрбер арчи үз арбасы, үз аты тирәсендә кайнады. Сөйләшү буенча, бер сандык арбасы 3 арчи барачак иде. Нурый карт белән Фәтхия өчен бу арчилар эше бик зур борчулар тудырды. Әллә ничаклы үпкәләргә сәбәп булды. Орада бер дә сүзсез барырга тиеш дип табылган кеше Чыкыр Хәбиб булды. Ул кыш көне туй алдыннан бик ярга эндәүче булып барганда ук әйтте. Нур Мөхәммәд абзый диде. Мин балачага түгел, 2 сөйләтмәссең, арчига мине җибәрерсең диде. Шулай булмаса, эндәүгә бармыйм диде. Чыкыр Хәбиб Нурыйның бердән-бер энесе. Ата бер, ана бер. Өс баш начар түгел. Кеше алдында йөз кызартмас. Ат арбасы да ярарлык, байлыгы, кеше арасында хөрмәте дә бар. Фәтхия әби дә Чыкырны арчиларның берсе, беренчесе дип исәпләп куйды. Ул тарантаска 2 ат җигеп, хатыны белән бара. Икенче арчи инде, теләсәң теләмәсәң дә, усал килен Мәрфуга белән ире Төхфәт булырга әзерләнеп куелган. Аның тик бер сүзе булды. Мәрфуга килен диде. Кыш көне туйга килгәндә дә Сабира кодагый белән талашып дөнья боздың. Телеңне тыеп тот. Әгәр тагы кышкы кебек талашып кайтсаң, миңа үпкәләмә. Моннан соң мин сине кунакларым эченә кертәсе булмам диде. Мәрфуга теле Сабирага каршы бик кычытса да, кайнанасына вәгъдә бирде. Ярар әнкәй, ярар. Тешемне кысарга тырышырмын дип көлде. Фәтхия тагын. Сиңа әйтергә җиңел, 3 көн кунак буласың да кайтып китәсең. Гөлбану кайынсеңлеңне онытма. Ул бит шунда гомер итәсе. Әле булай да явыз аждаһа кулында кызым ничек көн күрер дип җаным әрни дип өстәде. Күз яшен җиңе белән сөртте. 3нче арчи көтелмәгәнрәк кеше булып чыкты. Бик ярлар, бик көяз халык.
Олар турында тирә-якта эчтән калтырар, тыштан ялтырар дип көлеп сөйлиләр. Өйләрендә үзләре алабута ашап, чабата киенсә дә кунакта, мәҗлестә бик кыланчык булалар. Араларында күбесе кырлайчылык, кырык тартмачылык, йомыркачылык, көмешчелек, йон тетүчелек, пимачылык, тегүчелек кебек төрле вак һөнәрләр белән дөнья гизгәнгә, телгә бик шымалар, мәсхәрәчеләр. Юк-бардан көләргә, шаяртырга, мыскыл итәргә бик яраталар. Арчылардан Чокыр Хәбибтә, Төхфәттә булар белән бу яклардан бер дә ярыша алырлык түгелләр. Ара-тирә уен, сүз көрәштерү чыкса, булар кызарып, авыз йымып утырырлар. Менә монда инде ерак Казаннан килеп шымарган бик ярларга каршы арчылар арасында һич булмаса бер үзләрендәй үткен телле адәм кирәк. Авылда Хәйрулла кибетче бар. Кыштан ук уенга салып әйтә килде. Нурый абзый, мине җибәр. Арт сабакларын бер укытып кайтыйм шул тел бистәләренең, диде. Картның исәбе башкача иде. Ләкин карчыгы белән сөйләшкәч, бу уен сүз чынга әйләнде. Шул гайбәтчел, көяс, мактанчык Казан бик ярлары алдында йөз аклыгы өчен, Гөлбану өстенә бу яктан күләгә төшмәсен өчен, башкаларның үпкәсенә карамастан, шул кибетче Хәйруллага тукталдылар. Закир кияүнең зур кимәсенә 3 ат җигеп, Гөлбануны иптәш кызлары белән бергәләшеп шул кимәгә утыртып, кызлык гомере үткән яланнардан, таулардан, урманнардан йөртеп, исәнләштереп кайтарганда, бу 3 арчи бөтенләй әзерләнеп беткәннәр иде инде. Кыз үзен тыя алмады. Басу карап йөргәндә дә, аннан кайткач, җиңгәләренең, иптәш кызларының бизәп, ясап киендергән чакларында да һаман елады. Ире култыклап, йорт тулы шаулаган халык эченнән ярып кимәгә утыртканда да, күзеннән яшь туктамады. Ире Гөлбануны кочаклап утырды. Кимәнең күнен төшерде. Биленә киң бүләк сөлге бәйләгән кучер һай-һай итеп төпкә атны тартты. 2 мишәүнең дилбегәләрен какты. Зур кимә, аның артыннан арчылар, иң соңыннан сандык арбасы шау-шу, кычкырыш эчендә кызның туган йортыннан чаптырып киттеләр. Гөлбану каушап, калтыранып барды. Үзән елга аша туры юл белән тегермән биясе аркылы чыкканда, Караюрга Бикяр арасы бер генә чакрым саналса да, калага үтә торган олы юл белән урап барганда 7 чакрымга җитә. Башта арыш басуын ярып үттеләр. Бер кыры елганы аша кичтеләр. Аннан каты ашлык яланының бер читен эләктереп алып, Бикяр каршында болынга килеп төштеләр. Башкалар арттарак айрым калдылар. Закир гадәт буенча кимәне күпергә җитмәс борынрак үзән елганың уңайлы бер ярына туктатты. Киткәндә юл буенда елап, күзе йөзе бузылган яшь хатынын елгага, су читенә юынырга, яңадан төзәнергә алып килде. Хатын ничектер йомшарган, изелгән иде. Шулай да тиз-тиз юына белде. Кечкенә көзгегә карап, кершән ягын алды. Иннекне дә оста сөртте. Сөрмә тартырга да онытмады. Бөтенләй яңа, шат Гөлбану булып китте. Закир яратып елмайды. Инде еламаска тырыш, битең бузыла диде. Яңадан кимәгә утырдылар, арттан арчылар басып килеп җиттеләр. Биленә киң бүләк сөлге бәйләгән кучер егет тагы «Һай-һай, малкайлар!» дип атларны кузгатты. Булар чаптырып килеп, үзән елганың күпренә менгән чакта, тегендә Шибайның йортында килен каршыларга җыелган халык 3 ат җиккән кимәне күрделәр. Малайлар тагы «Килен килә, килен! Килен килә, килен!» дип тапташып, шаярышып тавыш бирделәр. Бу шаулауга йортның иче тагы кузгалды. Кызлар, киленнәр гөж-гөж килеп чыр-чыр-чыр кычкырышып, әле анда, әле монда йөгерештеләр. Уңайрак, киленне күрерлегрәк урынга барырга тырыштылар. Ирләрнең, егетләрнең саграк булганнары сүзмәгә эләкмәскә дип бер читкәрәк таю ягын карадылар. Усалраклары сүзмә каян чыгар, иң элек эләктереп аласы иде дип өй ишегенә табарак якынлаштылар. Иң зур төркем чыдамады. Ерактан ук күреп каршылау өчен урамга атылды.
Шибайның йорты турында урамны каралы, кызыллы, гөлле, аллы, куе болыт каплады. Күрше егетләрнең берсе чабып килгән 3 атлы кимәнең кучерына, анда сөлге бәйләнгән егеткә булышмак өчен сикереп менде, төпке атның дилбегәсе белән чыбыркыны тартып алды да, урам яңгыратып, шаулы халык өстеннән кычкырып җибәрде. Кайнаган дулкын кинәт икегә ярылды. Менә шул ачыктан иң алдан яшь киленле кимә, аның артыннан ирле хатынлы кунак арчылар. Аннан соң сандык арбасы чаптырып, Шибайның солам түбәле каралтылар белән әйләндерелгән киң, зур йортына керделәр. Абзар буеннан әйләнеп, яңадан өйләрнең баскычы, ишеге янына килеп туктадылар. Атлар тукталыр-туктамас, Закир кимәдән сикереп төште. Җитезлек белән яшь хатынын култыклады да, икегә ярылып юл ачкан халык уртасыннан өйгә алып китте. Шулай Гөлбану ата йортыннан кайната туфрагына аяк басты. Яшь килен уң аягын кимәдән алып җиргә баскан минутта, эчке ишектән бер хатын чыкты да, алъяпкыч астына яшерелгән сөзмәне шундагы 2 егеткә бирде. Булар иң әүвәл шаркылдашып көлешеп, бер-беренең битләрен, чәчләрен куе катык кебек ак сөзмә белән буяшырга азапландылар. Шул арада башка егетләр сөзмә чыкканны сизеп, һәр кем булдыра алганынча эләктереп качарга тырышты. Бу ала алганнар башкаларны куып тотып, йөзләрен, бүрекләрен, кара бишмәтләрен ак сөзмәгә буяп бетерделәр. Шунда кайнаган кызлар киленнәр өстенә таба кулындагы сөзмәсе белән бер егет ташланган иде, чыр-чыр килеп күлмәк, шәл пычранудан куркып, көлешеп, айхылдап качып беттеләр. Сөзмәнең үзәге малайлар белән егетләр арасына кирип китте. Анда гадәттән тыш зур бер кузгалыш, тартыш башланды. Һәр бер үткенрәк егет ничек тә сөзмәне эләктерергә омтылды. Эләктерү белән һич булмаса, берәүне тотып, бөтен җирен агартып, пычратып качты. Башкалар моның үзен куып киттеләр. Тота алсалар, берничәсе кушылып, үз сөзмәсенә үзен эштән чыгарып буядылар. Шулай бер-берен куышып, бәрешеп, Шибай тирәсеннән икенче йортка, башка киленнәрне каршыларга чаптылар. Монда Закир кимәдән култыклап алу белән, туры электән әзерләнгән хатыннар ягына йортка таба салынган 4 почмаклы өйгә алып керде. Анда киленнәр, кызлар, кардәш хатыннар тулы иде. Кайсы исәнләште, кайсы күреште. Сабира кайнана килеп, яшь киленнең аркасыннан сөеп китте. Хәйрниса һәммәдән бигрәк шул тирәдә кайнады. Яңа төшкән киленне берәр сүз белән, берәр эш белән уңайсыз хәлгә куя күрмәсеннәр дип, аның тирәсеннән китмәде. Минуты белән арбадан сандыкны керттеләр. Шунда ук яңа көзгене 2 тәрәзә арасына китереп астылар. Калайлы зур сандык сәке буена урынлашты. Аннан сөлгеләрне, чыбылдык чаршауларны, намазлыкларны берәм-берәм чыгарып элделәр. Пәрдәне тәрәзәләргә кырып җибәрделәр. Шулай итеп, үзе белән бергә киленнең бирнәсе дә кайната өенә урынлашты. Шул әйберләр белән бергә Гөлбану үзенең чигүле алсу алъяпкычын чыгарды да, җиңел уңган кул белән тиз-тиз бәйләде. Каршыларга килгән каенсеңелләр ярдәме белән чиләк көянтә алды. Куш яулык, бөркәнчек ябынды да, 6 кыз белән бергә якындагы чишмәгә суга китте. Бу кызлар яңа төшкән киленгә су юлы күрсәтеп алып кайттылар. Кайната йортында яшь киленнең беренче эше менә шул булды. Судан кайткач, өлкән җиңгәсе Фәүзия белән бергә чыгып сыер савышты. Аннан кергәч, аш өендә беләк сызганып камыр басты. Бик нечкәләп тукмаш кисте. Чиләк сыярлык зур самавырга су салып ут кабызды. Шулай бер-бер артлы өй хезмәтләре ялганып киттеләр. Гөлбануда үз язмышын күргән Хәйрниса яшь киленне беренче адымнардан күздән җибәрмәскә, аягы тайса тиз ярдәм итәргә тырышты. Киянтә чиләкне ничек күтәреп кайтуын, ничек җилкәсеннән алып куюын карады. Җиңел, уңган дип тапты. Сыерга чыккач, ничек бызау имтекләвен тәрәзә аркылы җентекләде. Камыр басканда, тукмаш кискәндә яшь киленең бераз каушап калтыраган куллары ничек йөрүен күзәтте.
Арада бер сынар өчен, киленкәем, ашның тызын карый күр, бик кырку була күрмәсен диде. Гөлбану дерелдәп кашык алды, кая басканын югалта язды. Авызымның тәме бетмәгән булса гына ярар иде дип, куркына шулпанны капты. Бер сүз белән өзеп, таман диде. Хәйрниса шулар белән тынычланды. Үз эченнән, берәү дә гаеп итә алмас, өй эшләрен, аш-су тирәсен бик әйбәт белә икән дип кистереп куйды. Шуның белән бергә, каршы алучылар аркылы Шибай килене Гөлбануның төсе бите, буйысыны, йөреше кыланышы, киенеше, ясанышы турында бик ярның һәммә урамнары буйлап яхшы, яман сүз таралып киткән иде инде. Хәйрниса үзенең энесе яшь ир Закирның муенсызрак икәнен белә иде. Иңелек аны эзләп очратты. Бәхеттең туганкаем диде. Хатының харап уңган, кулы кулга йокмый диде. Көянтә чиләкне ничек тотуын, бызау имтекләвен, камыр басып тыкмаш кисүләрен берәм-берәм нечкәләп сөйләде. Аның артыннан ул арчыга килгән усал килен Мәрфуганы күрде. Аның да телен йомшартырга теләп, яхшы сүз әйтте. Әйбәт, килен бик әйбәт икән. Нинди генә эшкә тотынса да, кулы кулга йыкмый, шулай уңган диде. Мәрфуга бик шатланды. Чыкыр Хәбиб белән теге кибетче Хәйрулланың гайбәтче хатынына бу сүзне ирештерергә, иренең дә колагына салырга теләде, ләкин өлгерә алмады. Бу вакыт Шибайда ирләр, хатыннар мәҗлесенә килгән ир кунаклар, хатын кунаклар ике өйгә шаулашып кереп утыра башлаганнар иде. Мәрфуга да шулар белән бергә атлады. Арчы кунак сыйфаты белән хатыннар мәҗлесенең түренә, Чыкыр Хәбиб белән кибетче Хәйрулла хатыны арасына кереп сыенды. Аларга пышый-пышый итеп Хәйрнисаның яшь килен Гөлбану турындагы мактаулы сүзен сөйләп алды. Бу вакыт Гөлбану кунаклар өчен казан мич тирәсендә аш-су әзерләшеп йөри иде. Бу мәҗлестә дә аннан соңгы 3 көн буена бер-бер артлы барган аш-су, кунак җыелышларында да Гөлбану һәммә эшкә катнашты. Аның турында сүзләр өзелмәде. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Егерме беренче бүлек. Булар артыннан ялан эше һәр яктан китереп кысты. Ул көн Шибай карт ат менеп карап кайткан иде. Утауның вакыты чыгып бара. Шулай да тарыны утамый булмас. Үзән елгага караган башын чүп басып бара диде. Пешәннәрне бик өлгергән тапты. Урыны белән болында үләннәр ат корсагы астына җитәләр. Безнең Исәнбикә җиренә сыя алмый гөрләп утыра. Хәзердән чалгы сырый диде. Башка авылда булган кебек, бик ярда да җирне җәмәгать белән билиләр. Иген чәчә торган туфрак 12 елга бер бүленә. Җан исәбенә яки ир исәбенә карап түгел. Һәр хуҗалыкның кулында 10нчы рәүздән килгән ничә имана, монда душ диләр булса, менә ул шуңа карап җир тия. Моны бөтенләйгә сата алмый, бүләк итә алмый, тик берничә елга чәчәргә генә бирсә бирә ала. Авылның фәкыйрьләре шулай эшлиләр дә. Үзләренең чәчәргә хәлләре җитмәгәнлектән, бик мохтаҗ чакларында рәүз буенча тигән җирләрен бай крестьяннарга бик юк хакына берничә ел иген игәргә генә сатып бирәләр. Урман, пешәнлек болыннар да шулай. Ләкин буларның бүленүләре ешрак була. Урманны 2-3 елга бер, болыннарны һәр ел бүлешәләр. Һәр кем шубасына чыккан өлеше белән файдалана. Фәкыйрьләргә монда да кыштан күп вакыт берничә елларга урман, пешән өлешләрен алдан, бик аптыраган көннәрендә арзан бәягә сатарга туры килгәли.
Шуның аркасында бай крестьяннар гәрчә үзләренең теге 10-нчы рәүздән килгән иманалары бик аз булса да, ярлылардан җыйганнарын бергә кушып, азында бөтен бер шыбага белән 8 имананы бер шыбага диләр. Кайбер вакыт 10-ар, 15-әр өлеш белән урманнан, җирдән файдаланалар. Шибай бик искедән моңа гадәтләнде. Ачлык ел булса, бәлә каза килсә, янгыннан ялангач калса, башкача мохтаҗлыкка төшсә, ярлы мужик бик аптырап, бала чагасын ачтан үтермәс өчен яки актык казанын ясак түләргә яздыртмас өчен картка килә. 3 чәчәргә, 5-10 чәчәргә җирен бирә. Урман, пешән өлешләрен юк хакы белән бирә. Старостадан, волостьтан тамгасы салынган кәгазен китерә дә, азмаз акча, күп вакыт ярма алып китә. Картның быел шулай җыйган пешән өлеше үзләренеке дә кушкач бары 12 иде. Билен чәнчүгә җиңелмәде. Атын тирләтеп, урмандагы, таудағы, болындагы иң ерак пешәнлекләрне дә карады. Әгәр бүлгәндә бик начар җире чыкмаса, быел шыбага ярымнан 40-50 арба пешән булыр. Исәнбикә дә шул чаманы бирсә, кыш асрап, язга таба хак күтәрелгәч, калага илтеп бер 20 чана сатарга да чама килер дип исәп йөртте. Үлән һәр кайда яшелләнеп, тулышып утыра. Һәр кайда болыннар чалгы көтәләр. Ләкин алда берничә көнлек кыз озату, килен төшерү мәшәкатьләре бар. Яшьләр шунда кайнашыр. Карт-кыры кунаклашу, харчи алу, үзара сыйлашу белән чуалыр. Менә шул үтүгә пешәннәрне бүлешерләр. Аңарчы инде вакыт җиткән булса да, ил болыннарына чыгарга туры килми. Картның бу җәмәгать уртагыннан башка тик үзенә караган бер пешәнлеге бар. Исәнбикә дип йөртәләр. Авылдан 7 чакрымда, Үзән елганың түбән агымында, тау буенда бик яхшы айрым кичкенә болынлык. Үзе кантун булып торган чагында күрше авыл башкортлары банк аркылы немец утарларына җир сатышу эшендә урыс түрә белән ике арада тылмач булып, булышлык кылып йөргән өчен, җир кискәндә бер читтә бүленеп калган бу култыкны бүләк иткәннәр иде. Шибайның усаллыгы җитте. Берничә куштанны сайлады да, Исәнбикәнне үз артына мәңгелеккә итеп беркетте дә җибәрде. Башкортлар хәзер бик нык даулашып карыйлар. Гомерлек түгел, аңа тик беразга, чабып, пешәннән генә файдаланырга бирелде диләр. Шаһитлар да бар. Ләкин һәммә рәсми урыннарда башкортларның үз илчеләре ризалыгы белән Шибайга ныгытылганга, яңадан кире кайтара алмадылар. Карт ул көнне атын чаптырып, Исәнбикәгә дә килде. Сыкланып күзен ала алмады. Быел шулай үлән шәп үскән. Карап кайтты да, зур улы Алтынбай белән уртанчы улы Фәсхине чабарга җибәрде. Безнең бик яр көязләре кунак сыйлаудан тиз бушамас. Исәнбикәнең үләне хайран булып, чалгы сырап тора. Килен төшү мәшәкатен үткәрүгә барып җыярбыз да кибән салырбыз диде. Алтынбайның хатыны зур килен Фәүзия белән аның 12 яшьлек улы Миңлегалимгә дә тынычлык бирмәде. Малай үзенең әбисе Сабира белән Кара Юргага килен сорарга барып кайткач, инде киленнәр төшерү кызыклары башлана дип торганда, Шибай аны эшкә җикте. Аталары чапкан пешәнне 2 көн кипкәч үк анасы белән җыеп, чүмәлә сала барырга озатты. Булар күңел багламадылар. 30 чүмәлә салдылар да, пешән бик калын, әле кибеп җитмәгән дип ташлап кайттылар. Фәсхи белән Алтынбай таң иртәдән караңгы кичкәчә чабып, 2 тәүлектә Исәнбикәне бетерделәр. Закир үзенең яшь кәләшен алырга киткән көннәрдә булар менә шуның өстендә булдылар. Шулай башланыр-башланмасрак барган эш арасына шаулап килен төшерү, кыз озату көннәре килеп керделәр дә, бөтен 3 тәүлекне алдылар. Бу арада эштән, сабаннан, пешәннән бушаган крестьяннар гөрләтеп кунак мәҗлесләре эчендә кайнадылар. Бөтен яз, җәй, көз буйлары каты авыр хезмәтләр белән сызланган аяк-кулларга ял бирделәр. Гөлбану бу 3 көн эчендә үзенең яңа тормышына өйрәнү,
үзен күрсәтү, үзе турында, үзенең эш белүе турында, үзен ярату, яратмаулары хакында әллә ничаклы борчылды. Аруның, кыенлыкның нәрсә икәнен онытты. Аягүрә, ничек туры килсә шулай, аннан-моннан капкалап, тәүлеккә 2 сәгать йоклап, һәммәсенең күңелен табарга тырышты. Шул кайнаш эчендә 3 тәүлек үтеп тә китте. 4нче көнгә чыгып, төш аугач, арчылар атларын җигеп, ялгыз калган Гөлбануга тигез мәхәббәт белән бәхетле гомер теләп, Кара Юргага кайтып киттеләр. Тарантаска яшь айгырны җигеп, Закир белән Гөлбану арчыларны Үзән елганы чыкканчы озата бардылар. Булар кайтып йортка кергәндә, инде монда иртәнге эшкә кызу әзерлек башланган иде. Өлкән килен Фәүзия келәт башыннан печән тормаларын төшерде. Зурлы кечкенәле сәнәкләрне ыргытты. Шүмәлә тарттыра торган арканнарны сузып ташлады. Кыекның буена өрлеккә уңайлап куелган зур, озын кибән сәнәген ипләп алып бирде. Закир белән уртанчы улы Фәсхи озын арба тирәсенә камытларны, йөгән, нукта, дилбегә арканнарны таратып юнәйтергә керештеләр. Өлкән улы Алтынбай аш иенең сәке астыннан пычкылар, ышкы, өтірге, балта, чүкеш быраулар чыгарды. Утынлыктан төс агачлар сайлап алды да тырмаларны тезергә тотынды. Өлкән килен Фәүзия үзенең иренә шаярыбрак әйтте. Син, диде, яшь киленгә тырма ясарга онытма. Яңа кул бит. Тапсаң буяп та җибәр, күңеле булсын, диде. Алтынбай күтәрелеп карамады. Анда тәрәзә башында былтырдан калган буяу бардыр. Кибеп бетмәгән булса, шуны 1 саутка издә миңа китер, диде. Үзен эчкә кипкән имәннәрдән очлап, шымартып ясалган каты тешләрне тырманың сырт агачына балта белән сак кына кага бирде. Гөлбану юк йомышны бар итеп, ире Закир янына килде. Аның ишеп утырган аркан очында күз уйнатып, нәрсә, иртәгә ялан эшенә барабызмы дип сорады. Закир хатынына яратып күзен терәде. Шулай, беләкләрең генә түссен, печән җыеп кибән салырга барабыз. Син кибән башына менәрсең, диде. Хатынның күңеленә шатлык тулды. Монда йорт эчендә 40 яктан гаеп эзләп торган 40 күз астында ул үзен төрле яктан утлы тимер белән чәнчергә әзерләнгән кешеләр арасында кебек сизенә. Яланда алай булмас. Анда бергә эшләү рәхәт булыр дип уйлады. Тагын нидер әйтмәкче иде. Бигрәк чытлыкланган була инде, иренең яныннан китә алмый дигән гайбәттән курыкты. Зур җилпүче белән йөгереп келәткә барды. Эсәктән тутырып арыш ына алды да аш иенә керде. Анда сәке өстенә киң куна тактаны ипләп куйды. Ынвагын туздыра иләде, өлкән юкә агач савытка икмәк изде. Чамалап тызын салды да өстен чүпрәк белән каплап куйды. Тагы чыгып өсәктән тулы бер җилпүч белән ын китерде. Анысын да иләде дә иртәгә икмәк басарга әзерләп куйды. Ул шулай рәхәтләнеп эшләп йөргәндә, тыштан сарык кәҗә тавышы килде. Малайларның чыбыркы шартлатып сыер куулары ишетелде. Абзардан бозаулар акыра башладылар. Яшь килен өстендәге оннарын какты. Шөйдә элүле торган сөт чиләген тиз генә алды да көтүгә каршы атылды. Ләкин өлгерә алмады. Абзарның капка арасыннан берсе ак, берсе кызыл 2 бозау ничектер тыгызланып сыйдылар да, урам капкадан акырып килеп кергән сөт тулы җиленле аналарына таба уйнап сикереп чаптылар. Барып та җиттеләр, имчәкләрне өзәрдәй тартып имә дә башладылар. Гөлбануны каушау алды. Илаһым хуҗам, кайнанам гына күреп калмаса ярар иде дип бозауларга ташланды. Ашыктырып абзарга куды. Берсен тарткалап көчләп кертеп япты. Икенчесенең муенына муенчак салды да ипләп имтекли башлады. Сабира кайнана яшь киленнең мондый зур гафиллеген күреп кала алдымы юкмы Гөлбану белмәде. Илаһым хуҗам, күрмәсә генә ярар иде, шуны да карый алмыйсың дип таларга тотына башлар дигән борчу эчендә 4 сыерны сауды. Савы бетергәч, бозауларны яңадан имезеп айырып япканчы кояш байыды. Гөлбану сөт тулы чиләк белән өйгә кирип барганда, Фәүзия акрын гына әйтеп куйды. Киленкәем, самавырларыңның ни хәле бар?
Безнең кайнана бик әремтел нәрсә. Хәзер тиргәнеп бара дип колагына салды. Яшь килен кызарып ук китте. Кичке чәй әзерләү бөтенләй аның хәтереннән үк чыккан иде. Аягын тизләтте. Берсе теге ак өйгә кайната белән кайнанага, берсе үзләренә 2 самавыр кирәк. Илаһым хуҗам, харап булдым, өлгермиләр инде дип ашыкты. Керү белән сөтен казанга салып, учактагы чыбык, йомычка кисәкләренә ут төртте дә үзе самавырга тотынды. Бүген көндез арчылар өчен бик сыйлы аш, бәлеш, симез, бәрән итләре пешерелде. Өйдәгеләрнең зурыраклары кунаклар мәҗлесенә үк утырып ашадылар. Яшьрәкләр аннан йолкып, моннан йолкып, мәҗлестән кире чыкканнарны тыгына-тыгына туендылар. Шуңа күрә кич яңадан ашка казан асылмады. Карт таягына таянып, йөтәлләбрәк мәчеттән акшам намазыннан кайтканда, Гөлбануның 2 самавыры да гөрләп кайнап чыкканнар иде инде. Яшь килен куш яулыкны ипләбрәк ябынды да, каушабрак ак өйгә керде. Кайнатага бер сүз дә әйтмичә, йөзен яртылаш каплабрак, сәкегә киез өстенә аш яулык җәеп, чәй әзерләде. Шаулап кайнаган самавырны кертеп куйды. Кайнана тешен кысып ачулы күз ташлады. Самавыр өстендәге көлне күрсәтеп, «Ни карыйсың? Сөртеп кертергә кирәк» диде. Гөлбануның чәч төпләренә, колак очларынача кызарды. Башка сүз тапмады. Каушаулы тавыш белән «Ярар, әнкәй» диде дә, тиз-тиз атлап эчке өйгә йөгерде. Анда зур коры сәкегә киндер ашъяулык япты. Зур бөтен икмәк белән өлкән пычак, сөт, 8 чынаяк кертеп куйды. Такта чәйне ватып, чәйнеккә салды да гөжләп кайнаган самавыр өстенә утыртты. Агалары, җиңгәләре кулларын юып, ишек төбендә чөйгә эленгән сөлгегә сөртә-сөртә табын янына җыелдылар. Арада иң өлкән Алтынбай үзенең аз гына чал кергән сакалын уа-уа түргә менеп, оек чабаталы аягын бөкләп утырды да, бисмилласын әйтеп, зур икмәкне телгәли башлады. Гөлбану көндезге мәҗлестән калган сөякләрне, бәлеш капкачларын зур бер тәлинкәгә салып китерде. Өлкән җиңги Фәүзия чәй ясарга тотынды. Яшь килен табынның һәммә кирәге булды бугай дип күз йөртте дә, бераз тартынып, йөзен агаларыннан аз гына читкә борып, ире янына сыенды. Закир юри шаяртып, аны һәммәгә күренерлек рәвештә табынның уртасына тартты. «Нәрсә син, әллә мулла кызымы? Булай качынсаң, ничек бергә урак урырсың?» дип килде. Карт килен Фәүзия шул 3 көн эчендә үзенең яшь килендәше Гөлбануны яратып өлгергән иде. Закирның шаяртуына: «Җә, юкка бәйләнеп барма, барыбыз да шулай булдык. Ирәнер әле, менә дигән килен булыр әле» дип җаваплады. Бу күп кайнышлы, холыксыз кайнаналы өлкән йортта Гөлбану бик каушап, ялгыш атламасам ярар иде дигәндә йөри иде. Кипкән битле, зәһәррәк күзле карт килендәш Фәүзияның булай яклавы аның йөрәгенә җылы бирде, күзенә яшь килә язды. Башкалар үзара туктаусыз сөйләшеп, аз-маз төрткәләшеп алдылар, көлештеләр. Гөлбану берсенә дә катнашмады. Нечкә тамакланып кыланган була димәсеннәр өчен, үзен көчләп, бер телем икмәк ашады. 2 чыкыр чәй эчте дә чынаягын каплады. Ләкин карт килен Фәүзия моның мәгънәсен аңлады, юл куярга теләмәде. «Безнең бик ярда төн бик озын була, сусарсың» дигәләп, тагын берне ясады. Ул арада караңгы төште, йомшак, иркәле җәй төн килеп җитте. Өлкән ага, чал сакал Алтынбай белән аның хатыны карт килен Фәүзия келәттә яталар икән. 6-7 чынаяк эчеп капладылар. Ирәнгән буенча дога урынына бит сыйпадылар да, шунда йокларга чыгып киттеләр. Уртанчы улы Фәсхи белән аның хатыны Сиддыйка җәйге гадәт буенча пешәнлеккә менделәр. Алар таралгач, Гөлбану шунда сәкегә үзләренә урын җәйде. Түшәк ястыгын кабартты. Җәймәсен япты, мендәрләрен какты да зур яңа сырган юрганны ябып куйды. Ире шуның эченә кирип яту белән гырылдый башлады. Хатын тиз-тиз чынаякларын юды, самавырын түгеп, кагып куйды. Инде суынып килә торган сөтенә ыйытқы салды да, чабатасын чишеп, арыган тәне белән иренең кочагына кирип, эреп югалды.
Галимжан Ибрахимов. Татар хатыны ниләр күрми? Егерме икенче бүлек. Җәйге кыска төн гаҗәп тиз үтеп китте. Яшь килен әле менә хәзер генә иренең күкрәгенә башын куеп, тәмле тирән йокыга чумган гына иде. Соңга калам бугай дигән куркыныч тойгы йокы алдыннан үзенә үзе шулай уйлап яту буенча Гөлбануны уятты. Караса, ерактан тау, урман артыннан әле чак кына сызылып алсу таң атып килә. Хатын каушап китте. Ирен уятмаска тырышып, аягына ыек чабатасын киде. Тиз генә чәчен ипләп битен юды. Морҗа ачып, мичен якты. Ярый утыны кичтән кертелгән иде. Аннан соң кичә иләгән җилпучлы ыны белән икмәген басты. Аны чикмән белән каплап, җылрак урынга утыртты. Ходаем, ни генә булды икән, ыемаса нишләрмен дип куркынып, катыгын ачты. Бәйрәм бүләге алган бала кебек шатланып ук китте. Киң агач савыт тулы катык, тигезләнеп, бавыр кебек каты ыйган, пычак белән кисте ал. Шулай уңган. Тиз су кертте. Тагы соңга калмасын дип, үзләре эчә торган өлкән самавырны куйды. Ул арада тыштан уянып чыккан агаларының, җиңгәләренең тавышлары килә башлады. Монда сәкедә киерелеп, иснәнеп беләкләрен, аркаларын язып, Закир күтәрелде. Дөнья яңа алсуланып барганда, әле кояш чыгарга байтак булган бер заманда, урам капкадан чабышып атлар кайтып керде. Йокысы юньләп ачылмаган 12 яшьлек малай Миңлегалим яшь айгырдан сикереп төште дә: "Кешәнлим, иртәгә кешәнлим дуңгызны. Бүген дә чак таптым" дип сукрана башлады. Гөлбану чәен әзерләп бетерә алмады. Йокылы, ватылган йөзләре әле язылып җитмәгән ябык, каты гәүдәләре белән кыенлык пәрдәсе каплаган күзләрен тырный-тырный, һәммәсе өйгә кереп чәйгә утырдылар. Гөлбану үзенең икмәкләре өчен кайгырды. Харап булдым, эшкә алып китәргә өлгертә алмадым бит дип, үзен дөньяның зур, каты бәхетсезлегенә эләккән адәм хәлендә күрде. Каушабрак карт киленгә әйтте: "Фәүзия җиңги, нишләрбез инде? Мич яңа уза, икмәк өлгерми бит" диде. Өлкән килен тынычландырды. "Җә, кайгырма, синнән түгел ул. Менә минем Миңлегалимем кайнатамның эше белән кала. Азактан безгә шул алып барыр" диде. Гөлбануның өстеннән тау төште. Миченнән күмерләрен бер чүлмәккә алып сүндерде. Кунатакта өстендә камырны зур-зур икмәкләр ясап әвәләде, ынлады да кызу мичкә тыкты. Фәүзия чәй ясый-ясый күзен бу якка яшь киленгә таба ата торды. Бер ялгыш эшләп ташламасын дип борчылды. Ләкин аның бик белеп, үзенә ышанып кыланганын күргәч, тынычланды. "Я, килен, мичеңне карап яп та чәйгә утыр" диде. Ирләр ашыгыч рәвештә арыш икмәген телем-телем бөкләп салдылар. Бер-бер артлы 6-7 чинаяк чәйне бушаттылар да, бит сыйпап йортка чыгып, кичтән әзерләнгән озын арбага ат җигәргә, тырмаларны, сәнәкләрне тутырырга керештеләр. Гөлбану 2 генә чинаяк эчеп өлгерде. Тигез кызалармы икән дип, мичне ачып, икмәкләрен карады да, яңа ыйган катыкны күтәреп тышка чыкты. Анда һәммә нәрсә әзер. Атлар җиккән, кечкенә кыз чәй дә эчә алмыйча, йокылы күзләрен тырный-тырный арбага таба китеп бара. Озын арбага тезелешеп утырдылар. Чабаталы аяклар җиргә таба салындылар. Уртанчы улы Фәсхи иң алга урынлашып, кулына чыбыркы белән дилбегәне алды. Алтынбай үзенең улы Миңлегалим малайга: "Син монда шар сугып йөрмә. Әткәйнең эшен бетер дә бар. Без бит икмәксез китәбез" диде. Бу сүз Гөлбануны чәнечкән кебек булды. Ни эшләргә белми, иренә таба гаепләнеп сыенды. Озын арбага җигелгән пар ат чаптырып печән җыючыларны Исәнбикәгә алып китте.
Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Егермешенче бүлек. 7 чакрым икән. Башта бераз болын буйлап, әле иртәнге аксыл томан эчендә тыныч кына пәрдәләнеп аккан Үзән елганың уң як яры белән бардылар. Аннан үргә таба суктырдылар. Булар бер тауның өстенә менеп җиткәндә, нуры белән дөньяны яктыртып, кызыл ут эчендә кояш калкып чыкты. Яланнар, урманнар, болыннар иртәнге чык белән алмазландылар. Үзән елга киң басулар, таллы болыннар арасыннан быргаланып, кызгылт кояш астында ялтырап уйный башлады. Үрнә аша төшеп, яңадан Үзән елгага таба борылгач, бераз бардылар да, ташлы тау белән арыш кыры арасында суга башы белән терәлгән бер кечкенә култыкка килеп туктадылар. Менә шул Исәнбикә иде. Гөлбану арба туктар-туктамас сикереп төште. Куш яулыгын ипләп ияк астыннан кара тасма белән бәйләде дә әйберләргә кереште. Эчәргә су тутырылган кечкенә тимер кыршаулы мичкәне арба астына утыртты. Үлән аның өстеннән тулы чикмән япты. Эчәргә су тутырылган кечкенә тимер кыршаулы мичкәне арба астына утыртты. Үлән аның өстеннән тула чикмән япты. Шуның янына ук катык чиләгендә тыкты. Эт кыш ашамасын дип, кичәдән калган бәлеш кисәкләрен ашъяулыгы белән иң аска этәрде. Ул арада Фәсхи тирләп килгән атларны тугарып, арбаның тәртәсен күтәреп бәйләп куйды. Закир төпкә, үрәчә төбенә ипләп салынган тырмаларны алды. Зур сәнәкне шундагы якын тал төбенә күләгәгә куйды. Алтынбай буй-буй тезелеп яткан, чабылган печәнне берничә урыннан алып, кибеп җиткән микән, чык шәп түгел микән дип тотып карады. Ул шытырдап тора иде. Әйдәгез, Аллага тапшырдык диде дә, тырмасын кулбашына күтәреп, Исәнбикәнең тауга, кояшка караган нәзегрәк печәнле, кибәрәк төшкән ягына барды. Юл башлап җыярга да тотынды. Гөлбану бара-бара ак җиңсәсен киде. Яңа эшләгән матур, җиңел, тигез тешле тырмасын кулга җайлады да, ире белән янәшә торып, печәнне тәгәрәтә башлады. 7 тырма бер уңайдан эшләп китте. Болын буйлап күбәләр бер-бер артлы тезелә бардылар. Исәнбикә 3 почмаклы бер култык болын. Аның төньягы ташлы, чыкырлы тауларга терәлә. Бу таулар бераз гына сүзәкләнеп дулкынланалар да, кинәт баскычланып ак башлары белән күккә таба күтәрелеп менеп китәләр. Болынның көнбатыш ягы аз гына калкулана да киң арыш басуына тоташа. Көн ягы белән көнчыгыш якларын бераз әйләнеп килеп, Үзән елга юып китә. Монда яшел таллар үсәләр. Бер җирендә начар, селкенчәк сазлык, түндәйлек, бер урында кечкенә тамак белән кереп, кечкенә түгәрәк, ләкин тирән үк бер күл ясап ала. Гаҗәп бер тынык сулы бу күлнең бер башы таллык. Бүтән ярлары төс, бик матур камышлар белән бизәнәләр. Атларны, арбаларны менә шул түгәрәк күлнең таллы башына таба куйдылар. Кояш күтәрелә башлады. Агачлардан, таулардан югары менеп китте. Ул күтәрелгән сайын җирдә дә, һавада да иртәнге юешлек кимеде. Җәйге шилләнең эссе көне кызганнан кыза барды. Кечкенә кыз Фәгыйлә арыды, кояшта тирләп кызарынып бетте. Башкалар белән бер уңайдан печән җыеп бара алмый. Калынрак урыннарда күбәсен китерергә көче җитми башлады. Ләкин хәлем бетте дип туп-туры әйтергә гәрләнде. 2 тапкыр тырмасына абынып егылды, ахыр чыдамады. Әткәй, мин су эчәргә барыр идем диде. Алтынбай кызының янган йөзенә, хәлсезләнгән күзләренә карады. Бар кызым бар, сиңа килмәгәч тә ярар иде диде дә күбәсен әйләндереп салды. Фәгыйләне бүген берәү дә көчләмәгән иде. Крестьян баласы, ир малай булса 7 яшьтән атка, тырмага, сабанга йөри башлый. 8-9-да утауга, уракка кушалар. Ләкин печән җыю эше
10 яшьтәге балаларга да авырга килә. Фәгыйләгә әнисе кат-кат әйтте. Юкка анда янып көеп йөрисең барма дип тыйды. Ләкин кыз үзе Исәнбикәнне, аннан да бигрәк парад белән зурлар арасында ерак җиргә чаптырып кайтуларны бик ярата иде. Аның кечкенә йөрәге менә шуларга тартты. Шуңа кызыгып, бүген килми кала алмады. Арбага килеп, курай белән мичкәдән бик акрынлап, уйнап су эчте. Кызу кояш астында янган битен, кулларын күлгә төшеп акрынлап чылатты. Төбенәчә яп-якты булып ялтыраган күл суында уйнаган кызыл канат балыкларны карады. Якын ук килгән бер алабугага кинәт тотам дип кул сузганда егылып, өс башын сулатты. Ләкин тегендә зурлар янына барып, пишән җыясы бердә килмәде. Куллары бик арыган иде. Беләкләрендә тырма өстерәрлек көч бердә юк иде. Шулай да арып егылды дип көлүләреннән хурланды. Үткән елда да шулай арыш урган чакта, су эчәргә барган чакта хәлсезләнеп йоклап китте. Уянса, алын әллә кая чаклы барып җиткән. Моның өлешен тар гына итеп, буйдан буйга сузып калдырганнар. Ничаклы тырышса да куып җитә алмады. Өстәвенә тагы кәҗә дип, артта калган кәҗә бәрәне дип мыскыллап көлеп эштән чыгардылар. Бу тырышып та тегеләрнең алынын куып җитә алмагач, бер явызы моның тар өлешен кисеп алды. Бу артта бер үзе торып калды, елап, үксеп гәрләнеп бетте. Фәгыйлә бүген дә шундый бер хурлыкка төшүдән куркып, аталарына таба акрын-акрын атлады. Башын күтәреп тезелгән күбәләргә карады. Арада җыелмаган буй пишән калмаганмы дип чамалады. Юк, алай итмәгәннәр. Бер уңайдан һәммәсен җыеп киткәннәр. Моның тырмасын да шунда бер җыелган күбә янына башы белән югары кадап куйганнар. Кечкенә кызның җаны тынычланып ук китте. Бер дә генә барасы килми инде. Аяклар атларга ук теләмиләр. Ул тал яфрагы өзеп шаярды. Берсе дә тегеннән: "Кая йөрисең? Нигә җыймыйсың? Ал тырмаңны, менә ялкау" дип кычкырынмады. Аннан куак арасында чабылмый калган җирдә, таллар төбендә аллы-кызыллы чәчәкләр бар икән. Шуларны акрынлап өзгәләде. Юк, тегеләрдән берсе дә моны ырышып чакырырга исәпләми. Алар анда, рәхимсез кыздырган утлы кояш астында, янып көеп, үзара сүзсез, тавышсыз җыялар. Былында саф-саф тезелгән күбәләр артканнан арта бара. Кыз бала шулай икеләнеп маташты да, берәү дә кычкырмагач, моның өлеше кәҗә булып арттан сузылып ятмагач, таллар арасыннан акрын-акрын төньякка таба борылды. Анда тау итәгендә сөрергә дә, чабарга да ярамаган ташлы, чыкырлы, нугыт, шелек, тубылгы чыбыклы тигезсез урыннар бар иде. Монда һәр ел әдәм әйтеп бетергесез җиләк була. Фәгыйлә былтыр ашап та, җыеп та бетерә алмады. Аны тарткан нәрсә менә шул иде. Барып чыкса, күзләренә ышанмады. Әйтерсең, кызыл чикмән ябып куйганнар инде. Тау битенең сыек, бераз кипкән үләне менә шулай кызарып пешкән эре җир җиләге белән капланып ята. Иң күбе бармак башы зурлыгындагы җир җиләкләре. Фәгыйлә таптамаска тырышып, буларның иң эреләрен, иң пешкәннәрен чүпләп авызына тутыра башлады. Шулай ашый-ашый югарырак менсә, каен җиләгенә барып чыкты. Уң яктагы чыкыр битенә килсә, берлегәннәр тәлгәшләрен күтәрә алмыйлар. Якты кояш нурында янып, матурланып, кызарып утыралар. Кыз буларга ташланды. Өзлексез учлап ашарга кереште. Ирен, авыз, тел бу җимешләрнең гаҗәп үткен, нечкә, һич туя алмаслык тәмнәреннән эриләр. Бу тәмне тагы сырыйлар. Ашаган сайын, чәйнәгән сайын, тагы үзләре кызарып, янып, тел өстендә авыз эчендә суланып, бөтен тәнгә, бөтен тамырларга ләззәт белән таралалар. Ашап күңелне бераз туйдыргач, Фәгыйлә үзенең абзасы Миңлегалимне, аннан әнкәсен уйлады. Иң эреләрен, иң кызарып тулып пешкәннәрен сабаклары белән өзеп алып, яулыгына җыя башлады. Менә шунысын гына алыйм. Менә бу пешкән калмасын дип өзгәли торгач,
әллә ничаклы җир җиләге, кайын җиләге берлегән иелде. Булар һәммәсе кызыллар, эреләр, тулып, матурланып пешкәннәр иде. Буларга тияргә кызганды. Әниләргә әз генә бирермен дә, башкасын өйгә алып кайтырмын. Анда кызларга күрсәтермен дип исәпләп куйды. Буларны ашап киметмәс өчен, юлга дип, әнигә, абзыйга дип тагын җыярга тотынды. Менә шулай рәхәтләнгәндә, тегеннән болындагы арба яныннан тавыш килде. Әле яңарак кына бик ярдан икмәк китергән абзасы Миңлегалим кулын авызына куеп кычкырды. «Фәгыйләү! Фәгыйлә, ашарга кил!» диде. Кызның күңеле булган иде инде. Яулыктагыларын берәүгә дә бирмәскә дип, яфраклап бәйләде, башкаларга өләшергә, үзенә ашарга дигәннәрен сабаклары белән тезеп, кулына кысып тотты. Иң зур бүләк алгандагы шатлык белән әниләре янына йөгерде. Бу барып җиткәндә, арбаның тәртәләрен күтәреп чикмәннәр каплап күләнкә ясаганнар да, шуның астына кереп ашарга утырганнар иде. Янып, кызарып пешкән бу ире җиләкләрне күргәч, хайран калдылар. Иң элек агасы Миңлегалим елардай булып, миңа бир дип сеңлесенә ташланды. Кызның күңеле киңәйде. Нигә печән җыюдан качтың дип берсе дә бәйләнмәгәч, яңадан барып җыярга өметләнде. Абзасына да, әнисенә дә, яшь җиңгәсенә дә, башкаларның һәммәсенә дә эре-эре җиләкләр тамарга торгандай салынган тәлгәшләрне өләште. Ахры түзмәде. Бусына тимим, алып кайтам дип, алдан әйтеп яулыгына җыелганнарын да күрсәтүдән үзен тыя алмады. Арада бу җиләкләргә карап күзләре янган кеше кечкенә малай Миңлегалим булды. Ул сеңлесенең биргәненә бер дә туймады. Шунда үзе тау битендә кояшта кызынып ятып, үз кулы белән өзеп, иң кызганнарын сайлап, рәхәтләнеп ашыйсы килде. Ләкин шулай да атасыннан анда барырга сорарга батырлыгы җитмәде. Аңа хәзер 12 яшь. Менә 5нче ел инде ул җәй буена йортның атларын карый. Зурлар белән бергә утауга, уракка йөри. Өлкәннәрдән калышмый печән җыя башлауына да 2нче елга китте. Җәйнең озын көне буенча шулай аталары уңаена эшли. Кич кайтып, аннан-моннан капкалый да атка куна китә. Барып җитеп, атларны тышаулаганчы ярты төн якынлаша. Анда тиз генә йокламыйлар. Җырлыйлар, бииләр, кайбер көн бик кызышалар да. Кыска төн үтеп, таң атканын сизми дә калалар. Күз йоммыйча яңадан атларны тотарга, тиз авылга кайтып, көн буе башкалар белән бер уңайдан эшләргә туры килә. Башка крестьян малайлары кебек, Миңлегалим дә эшнең бу рәвешле агуына өйрәнеп беткән. Аны башкача була ала торгандыр дип, миенә дә китерми. Уеннар, көлкеләр тик менә шул эш арасына гына кысылалар. Ул бүген сеңлесенең бәхетенә бик кызыкты. Әллә сорыйммы дип 2 тапкыр авызын ачты да, барыбер җибәрмәс дип кире туктады. Ашап бетереп кузгалгач, тырмасын кулбашына күтәреп, өлкәннәр белән бергә печән җыярга юнәлде. Шулай да тауга таба тагы җиләккә киткән сеңлесенә «Миңа да җыеп китер, Фәгыйлә» дип кычкырмый калырга көче җитмәде. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Егерме 4-нче бүлек. Гадәттә башка елларда бу исәнбикәдән кибән салган көндә Шибай карт үзе килеп бер карап китүчән иде. Алтынбай шуны чамалабрак башламыйча торды. Һаман күбәләргә җидеруны карап, берәр кымачау булгандыр, төшкәчә көтик әле дип уйлады. Кояш күтәрелгәннән күтәрелә бирде. Аның саен күләгә кыскарды,
эсселек көчәя барды. Атлар чебенгә кигәвенгә таллар арасына кереп, арканнарына уралып беттеләр. Бер-беренә борыннарын төртеп, туктаусыз баш чайкап, кыйрык селкеп тора башладылар. Печән җыючыларның тәннәре тирләп су булды, күлмәкләре ябышып бетте. Кызу кояш астында барган эш белән арып яндылар, иреннәре көйде, авыз кипте, ирләр изүләрен чишеп җибәрделәр. Хатыннар минут сайын йөзләреннән аккан тирләрен яулыклары белән сөртеп, күлмәкләрен җилләндерделәр. Ләкин бу гына күп булышлык бирмәде. Кызу эш өстенә күктән яндырган кояш белән тәннең актык көчләре чыктылар. Гөлбану янып, тыгызланып, бөркәнчек эченә сыймас кебек булып китте. Хәле бетте, иреннәре, телләре кырып кипте. Кояш нуры аның күз алдында һаваны ак утка әйләндерде кебек булды. Бу ак ут диңгезгә әверелде. Моның утлы дулкыннары чайкалып ялкынланалар шикелле тоелды. Менә актык тамчы көче бетеп, тырмасы кулыннан төшеп китәр хәлгә җитте. Шулай да сер бирмәскә, бу бик ярга килеп, ялан эшенә чыккан беренче көнендә үк сынатмаска тырышты. Кояш түбә өстенә һаман тәмук уты кебек яндырып, дөньяны каплаган ак ут диңгезе тагы ныграк дулкынлана. Исәнбикәне дә, Гөлбануның үзен дә, җиңгәләрен, агаларын да селкетә башлаган кебек тоелды. Тагы бераз гына барсын, яшь киленнең хәле китәчәк, бәлки йыгылачак иде. Алтынбай сакаллы крестьян башы белән түзә алмады. Уф, чыдар хәлем калмады диде дә, күбә өстенә тырмасын атып бәрде. Җитәр, әйдәгез төшкә туктык дип өстәп, үзе үзән елгага таба китте. Һәммәсе бик арганнар, янганнар иде. Күбәләрен сафка китереп җиткерү белән берәм-берәм тырмаларын ташладылар. Ирләр Алтынбай артыннан киттеләр. Хатыннар үзләренә аерылып, тал ышыгынарак яшеренеп, чишенеп, су кыйнырга, йөзәргә, юынырга, янган тәннәрен рәхәтләндерергә керештеләр. Тегендә ирләрнең киң кылачлап түгәрәк, тирән ятуда йөзгәннәре малай Миңлегалимнең балык кебек уйнап әле бер якка йөзеп чыгуы, шаяруы күренде. Җиңгәләре бик кыстаса да, Гөлбану су кыенмады. Әле килен булып төшкәненә 3 көн барлы юклыгына, шул арада ялангачланып, өлкән җиңгәләре алдында тән күрсәтеп торырга кыюлыгы җитмәде. Тик ыек чабатасын салды да, ак аякларын суга тыкты. Җиңнәрен сызганып кул башларынча суда рәхәтләндерде. Бөркәнчеген ташлап, битен, муеннарын юды. Шулар белән баягы ак ут диңгезе югалды. Яшь тәне үзенең көчләрен яңадан кайтарды. Үзән елганың киң ятуларында су белән рәхәтләнгәннән соң, һәммәсе яңарып, көчләнеп, шуның белән бергә ашыгып, арбалар янына килделәр. Фәсхи атларны елгага илтеп йөздереп китерде. Мондагылар арба тәртәсен күтәреп ясалган күләнкәне тагын бераз киңәйттеләр дә, шуның астына кайсы кырын ятты, кайсы утырды, катык белән икмәк ашарга тотындылар. Аталары белән шаярып, су кыйынган малай ни арада киенгән дә каядыр китеп югалган. Алтынбай берничә тапкыр Миңлегалим ашарга кил дип кычкырды. Малайның кайдандыр тау битеннән «Хәзрәткәй, хәзер» дигән җавабы килде. Үзе күренмәде. Яртылай ашагач, Алтынбай тагы кычкырды. Тагы тегеннән яңгырап «Хәзрәткәй, хәзер» дигән тавыш ишетелде. Ашап бетерер алдыннан тагын кычкыру. Тагы шул җавап «Хәзер, әткәй, хәзер». Алтынбайның ачуы кабарды. Нәрсә анда бер бетмәгән хәзер дип тиз кайтарырга кычкырмак булды. Шул минутта бик зур кигәвен карт килен Фәүзиянең муенын батырып тешләде. Килен хатыннар телендә генә була торган ямьсез пычрак сүзне үзе дә сизмәстән әйтеп кычкырды да, уң кулы белән кигәвенгә ашыгып сугарга ымтылды. Беләге тәртәгә тиде, ул бер якка кыйшайды, сәнәкләр таеп төштеләр. Бөтен күләнкә бер юлы аш, табын һәм кешеләр өстенә гыбырт итеп җимерелде. Көлеп, кычкырып, бар да чыгып качтылар. Шул арада кояш байышыннан рәхәт салкын җил искән кебек булды. Ничек булай бу диебрәк әйләнеп карасалар, анда берсе өстенә берсе капланып, куерып, тау-тау болытлар күтәрелгәннәр. Кояш яртылай шуларга күмелеп бара.
Теге болытлар ишерелеп буларга таба актарылып киләләр. Шуннан кызган һаваны каулап, рәхәт салкын җил исә. Менә бераз гына вакыт үтсен, болытлар килеп тә басар, күбәдәге коры пешәннәр яңгыр туфаны астында калып та куярлар. Бу куркыныч бик бар һәм бик якын иде. Болытларны күрүгә Алтынбай кулындагы кечкенә кисәк икмәген, катыклы кашыгын ташлады. Ут чыккандагы кебек кычкырып җибәрде. Харап булдык, пешән яңгырда кала. Тизрәк алын арбага ат җигәргә, тизрәк җыелган күбәләрдән кибән салырга диде. Бер ул гына түгел, бу күбәдәге пешәннең яңгырга эләгеп каралу, кадерсезләнү, ширү куркынычын һәммәсе бик ачык күрделәр. Башкалар тиз-тиз эшкә тотынганда, тегеннән йөгерешеп, кечкенә кыз Фәгыйлә белән Миңлегалим да минуты белән килеп җиттеләр. Закир алын арбаны тартып чыгарды да ат җикте. Фәсхи балта алып тал кисте. Киселгән талларны дилбегә белән алын арбаның күчәренә ныгытты. Арканның бер башын шул ук күчәргә ныгытып, артка салындырды. Кулына сәнәк алды да Алтынбайга кычкырды. Билгеләдеңме, кая салабыз? Алтынбай бер карау белән Исәнбикәне ике яртыга бүлде. Тауга караган якның урта үзәк урынын билгеләде дә, 4 япле уңай тимер сәнәк белән күбәләрне шул урынга ишереп китерә башлады. Менә шунда тарттырыгыз, диде. Малай сикереп атка менде. Тезелгән күбәләрнең иң читеннән башлап, кибәнгә таба акрынлап чыбыклы алын арбаны алды. Малай сикереп атка менде. Тезелгән күбәләрнең иң читеннән башлап, кибәнгә таба акрынлап чыбыклы алын арбаны тарттырды. Закир сәнәк белән төйи барды. Аның артыннан кечкенә кыз калган пешәннәрне тырма белән тазартып ала барды. Тегендә кибән төбендә Алтынбай белән Фәсхи китерелеп аударылган берен өйә тордылар. Карт килен Фәүзия кибән башына менде. Фәсхинең хатыны Юаш Сиддыйка белән Гөлбану шунда кайнаштылар. Бу кызу, ашыгыч эш арасында иң зур җанлылык малай Миңлегалимдә булды. Ат өстендә эшләүне ул эшкә санамый. Моңа уен көлке дип карый иде. Бөтен Исәнбикәдә аның тавышы яңгырады. Закир аның чыбыкларына ат дугасыннан пешән игәч, арканны кайтарып салалар. Малай кычкырып шаулап кибәнгә килә, арбасын аудара да тагы кире күбәләргә Закир янына шаулап чаба. Күкне каплап, булай таба актарылып килгән кара болытларны ул да аңлады. Булар куерган сайын, якынлаша барган сайын, аның да җаны әрни. Ул тагы кибән белән Закир арасында кызурак йөри. Тизрәк ташып бетерер өчен атны аяклары белән бер кымтый, чыбыркы белән кабыргага, очага бер бирә дә дулатып чаптырып китә. Ләкин ничек кенә булса да, бер белән ташып өлгертә алмыйлар. Алтынбай моны тиз күрде. Шунда ук кычкырды. Закир, диде, бер белән эш чыкмый. Бар әне әпек балаларыннан алын арба алып кил. Бусын киленнәргә бир. Сиддыйкка төяр, Гөлбану тырнар, диде. Булардан түбәнрәк Үзән елга буенча әпек дигән башкортның уллары пешән чабалар иде. Закир икенче атны камытлап менде дә шуларга чапты. Алын арбаларын сүзсез бирделәр. Тик эшең беткәч кире китер, безне йөртмә, диделәр. Аннан алын арба кайтуга Фәсхи яңадан балтага тотынды. Тиз-тиз тал кисеп, чыбыкларны алын арбага беркетте. Күчәргә арканны тагып артка өстерәде дә, әйдә төя дип кычкырды. Үзе кибәнгә килеп, унар күбәлек чүмәлә кебек өелгән пешәннәрне озын сәнәк белән батырып пешәнчеп, һай-һулап югары ыргыта башлады. Хәзер инде 2 ат ташый. Берсен кечкенә кыз Фәгыйлә җитәкли. Анысында тиеп тә, тырнап та Закир бер үзе эшли. Икенче атка малай атланган. Монда уртанчы килен Сиддыйка сәнәк тутып төяп маташа. Яшь килен Гөлбану тырма белән аның артын тазартып бара. Җил көчәеп китте. Иркенләп өеп чәнчергә бирми, пешәнне ала да китә. Уртанчы килен Сиддыйка күптән түгел бала тапты. Ләкин бала бер атнадан үлде. Үзе дә чак үлми калды. Шуның авыруыннан соң ныгып, терелеп бетмәгән иде әле. Аннан соң ул булай да юаш, йомшак, зәгыйфрәк хатын иде. Бар көче белән тырышып бакты.
Кеше алдында хур булмаска, ага җиңгәнең яман теленә калмаска теләде. Нык көчәнә торгач, күтәргән печән белән 2 тапкыр егылды. Җил аның печәннәрен очыртып алып китте дә, бөтен Исәнбикә буенча таратып, талларга сылап бетерде. Тегеннән, кибән башыннан карт килен Фәүзия моны күрде. Иренә нәрсәдер әйтте. Җилгә очкан печәннәргә Алтынбайның җаны әрнеде. Әй, әрәм тамак нәрсә, 2 күбәне чәнчеп бирә алмый бит дип сүгенде. Гөлбану эшеннән бу юаш җиңгәсен бик кызганды. Әллә сәнәкне миңа бирәсеңме җиңги дип кыюсызланып сорады. Ләкин Сиддыйкка хурланды. Бусы нәрсә тагын? Кичә килде, бүген минем өстемә менәргә әйтәме дип рәнҗеп уйлады. Актык көчен җыеп, 3 күбәне бергә алды. Тимер сәнәкне кадап күтәрде, ләкин шомарган чабата таеп китте, печәннәр тагы туздылар, тегендә Закир йырткычланып акырды. Нәрсә анда печән әрәм итәсез? Гөлбану, сиңа ни булган? Ал сәнәкне, ултырнар диде. Бишара юаш килен Сиддыйкка бик хурланса да сәнәкне килендәшенә бирде. Үзе тырма алды. Гөлбануның кул тамырларында куәт кайнады. Нәк ире Закир чәнчкәнчә 4-5 күбәне җирдән ишереп китереп, бер өйде дә тимер сәнәкне батырып җибәрде. Шүмәлә зурлыгы күтәреп алып, алан арбага бәйләнгән арканлы чыбыклар өстенә китереп салды. Җитмәсә тагы, сәнәк күбә төпләрендә ялап алган кебек таза, шулай бер нәрсә калдырмый ала. Ат өстендәге малай хатыннар кулына туры килүенә хурлана башлаган иде. Яшь җиңгәсенең зур шүмәләдәй чәнчеп алып, ирләрчә осталык белән тотынганын күргәч, тагы күңелләнеп китте. Тагы аякны кымтып, камчылап чаба башлады. Хәзер ул Закирныкыннан калышмый йөри. Кайбер вакыт алардан тизрәк тә авырый. Яшь җиңгәсенең бу уңганлыгына сокланып, аның ничек күтәрүләрен карый-карый, малай бер тапкыр онытылып китте. Дуга биеклеге өелгән печән өстеннән кайтарып аркан тартылгач та китми торды. Гөлбану үзенең әле 3 кенә көнлек яшь килен икәнлеген бөтенләй исеннән чыгарды. Малайга кинәт: "Җә, нәрсә торасың? Кузгал!" дип кычкырып җибәрде. Бу тавыш Закирга да, кибән тирәсендәгеләргә дә ишетелде. Фәүзия килен борылып ук карады, шатланып куйды. Ул кайнанасы белән дә, уртанчы юаш килен Сиддыйкка белән дә һаман төрткәләшеп тора иде. Гөлбануның булай өстенлеген, көндәш киленнән бер көн эчендә югары күтәрелүен күргәч, аңа күңелле ук булып куйды. Үзе җиңгән төсле тоелды. Түбәннән иренең озын сәнәк белән шүмәлә зурлыгында чәнчеп бирелгән печәнне тырма белән тартып ала-ала, сөйләүдән тыелырга хәле җитмәде. "Кара, безнең яшь киленне күрәсеңме? Ничек кычкыра бит. Теге бозауны тырмага калдырган, үзе сәнәктән" диде. Закир белән Гөлбану ярыша-ярыша 2 яклап күбәләрне кибән төбенә таба кысрыклап китерә тордылар. Алтынбай белән Фәсхи югары күтәреп биреп торудан туктамадылар. Кибән яртыдан үтте. Югарыдагы хатын текәрәк тартып, тарайтып сала башлады. Менә шул вакыт гырст итеп күк күкрәде. Күк йөзе болытлар белән капланды, караңгылык алды, йылтырап яшен яшнәде дә, көчле яңгыр исе буларга таба бәрелеп килде. Крестьяннарның ичмаса шул бер кибәнне дә очлап өлгерә алмадык дип җаннары киде, йөрәкләрен әрнү каплады. Актык көчләре белән тагы тиз-тиз ташырга керештеләр. Эре-эре яңгыр тамчылары төшкәли башлады. 3 ир 3 яктан кибән өстенә зур-зур чәнчеп ыргытырга тотындылар. Хатыннар арба яныннан яңгыр үткәнче кибәннең үзәгенә ябып торырга дип чикмәннәрне, бишмәтләрне китерделәр, сәнәккә элеп, югарыдагы киленгә кибән башына ташладылар. Җил көчәйде, яшен ешайды, болытлар бер-берен таптап, каралы-сырылы күкле төсләрдә уйнап, бу якка актарылдылар. Эре-эре яңгыр тамчылары көннең кызу кояшында кипкән печәннәр өстенә тамып, шыбыр-шыбыр ява башладылар. Ләкин крестьяннарның бәхете җиңде. Яңгырның үзәге уңнан кара юргага карап үтте. Монда Исәнбикә өстенә тик бер чите генә эләкте. Аз-маз тамчылады, шулай да печәнгә һичбер зыян итәрлек яумады. Шаулап, җилләнеп үткән кара болытлар артыннан яңадан күк йөзе ачылды. Кояш килеп карады. Яланнар, урманнар, таулар, агачлардагы яфраклар яшел зөбәрҗәт кебек сафланып, матурланып яшәрделәр. Һәммә яшеллекләр өстендә
кояшның нуры ялтырап уйнады. Кибән башыннан шикмәннәрне кире ташладылар. Бераз гына сүрексен, бераз гына куллар хәл алсын дип, берничә минутка туктадылар да, яңадан тотынып инде бик ашыкмыйча, беренче кибәнне зур, матур, куеп куйган кебек төз, тигез итеп очладылар. Кибәннең түбәсенә нәзик очланган имән чөй кактылар. Һәммәсе бик арган иде. Атларны тугармый гына арбага бәйләделәр. Үзләре тал төбенә килеп, икмәк белән катык ашап алдылар. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Егерме бишенче бүлек. Инде калганы чүп кенә. Аны уйнап кына бетерербез. Алтынбай шулай дип кулына сәнәген тотты. Калган яртының урта үзәк урынын бер күз ташлауда билгеләде дә, икенче кибән менә шунда булыр дип, күбәләрне уйнатып, шаяртып, шул урынга эшерә башлады. Закир әпек балаларыннан алган алын арбасын кире илтеп бирде. Үзе атының камыт бауына озын аркан тагып, шүмәлә тарттырга киләде. Ул көн килен төшәрдән элек Шибайның тынгысызлыгы аркасында карт килен Фәүзия белән аның улы яшь малай Миңлегалим килеп, бераз печәнне җыеп, 30 шүмәлә салып киткәннәр иде. Икенче кибәнгә менә шулар да керә. Әле бүген җыелып, шүмәләгә салынмаган күбәләр дә керә. Алтынбай бу нәрсә безгә уен гына дисә дә, чынга әйләнеп китте. Байтак көч, байтак вакыт алды. Баягы кебек кибән башына Фәүзия менде. Фәсхи белән Алтынбай түбәннән биреп тордылар. Кыз алын арба җигелгән атны җитәкләп йөртте. Малай арканлы атка менеп, уйнап, шаярып, тавышы белән бөтен үзән елга буен яңгыратып, шүмәлә тарттырга тотынды. Сәнәк белән печән күтәрүләр Гөлбануның беләкләрен бик арытканнар иде. Ул берәүгә дә ишеттермичә генә иренә әйтте: "Син чыбыкка тия, шүмәләне мин җибәрәм, кулларымның хәле бетте", диде. Закир көлде. Ярар, тик син шүмәлә җибәрә беләсеңме? Арканнан төшеп калса, үзеңнән көләрләр, хур булырсың бит, дип Гөлбануга карады. Хатын үзенә ышанды. Ир сәнәкләп алын арбага чыбыкка тияде. Гөлбану Миңлегалимнең атына шүмәлә җибәреп, Сыйдыкка шүмәлә төбе тырнап йөрде. Менә шулай тигез генә, тыныч кына эшләп барганда, малайның менгән аты түндәккә абынды. Сөртенеп егыла язды. Түндәксез җиргә басыйм дип сикергән иде, тездән батты. Чыгарга ымтылган сайын, көчәнгән сайын, 4 аягы да тирәнрәк китә бирде. Малай белән Гөлбану бик нык каулап, чыбыркылап, тезгеннән тартып карасалар да, корсагыннан баткан атны чыгара алмадылар. Тегеннән: "Хатын-кыз кулына эш бирсәң, шул булыр инде", дип сүгенеп Закир килде. Үзенчә бер кузгатуда чыгармак булып атка сукты. Ул тартылып сикерде, тагы тирәнрәк чумды. Ипләп карасалар, монда бөтен тирәсе яман сазлык, баткак булып чыкты. Тик өстендәге түндәкләр генә бераз катырып тоткан икән. Тегеннән Фәсхи белән Алтынбайны чакырдылар. Алар да булдыра алмады. Ахырда атның корсак астыннан аркан үткәрделәр. Икенче атны бу арканга җиктеләр дә, һау-һулап, шаулап, кычкырып тартып чыгардылар. Баткан атның корсак астыннан аркан үткәреп маташканда, Закирның күлмәге, беләкләре, битләре һәммәсе сазның ябышучан мәте балчыгына буялып, эштән чыкты. Егет шайтан төсенә керде. Гөлбану аны үзән елгага көчләп өстерәде. Кырып-кырып битен, башын, беләкләрен, күлмәкләрен юды.
кушъяулыгы белән йөзен сөртте дә, кичкә каршы суык тимәсен дип, арба яныннан аның камзулын китереп киертте. Кояш түбәнәеп, көн кичегеп бара. Ат мәшәкатен бетергәч, яңадан элекке кебек кызулык белән чүмәлә тарттырырга, чыбык белән күбәләр ташырга, килгән печәнне озын сәнәкләр белән кибән башына ыргытырга керештеләр. Көн кичеккән сайын булар ашыктылар. Кояш кызыл ут эчендә байып күздән югалды. Булар да икенче кечерәк кибәнне шулай ук матур, түгәрәк куеп очлап бетерделәр. Җәйнең озын көне буенча эшләп, Исәнбикәнең печәнен яңгырга эләктермичә, коры көйгә кибәнгә салып тәмам итә алдылар. Эшләгәндә беленмәде, ләкин арба янына килгәч, һәммәсе эштән чыгып арыган, ватылган икәнлекләрен сизделәр. Аякларның атларга хәле юк, кулбашлар басып салынып бара. Закир һәр көн шаяртып җиккән каты дугасын җиткерә алмагач, үзеннән-үзе кычкырып көлеп җибәрде. Булар ат җигеп, әйберләр төяп, кайтыр юлга чыкканчы байтак вакыт үтеп китте. Булай кичегүгә башка һәр кемнән бигрәк малайның эче пошты. Башкаларга ни булса ул, кайталар да ашап йоклыйлар. Миңлегалимгә алай түгел. Кайтып ашарга кирәк, анан атлары белән тауга кунарга барырга кирәк. Барып җитеп, атларны тышаулаганчы ярты төн була. Аннан башыңны куеп өлгермисең, таң ата, тагы кайт, тагы эшкә кит. Малай үз башында кайнаган бу әйберләр белән юл буе әрнеде. Атасына кат-кат әйтте. Әткәй, мин кола бияне кешәнлим, бик йөремтәл нәрсә. Кичәдә Юныс картның сылысына җитеп барганда тотып алдым диде. Аннан тагын сукранып истәде. Ашлыктан тотып кайтсалар, атларны карамыйсың дип мине кыйныйсың. Алтынбай улының сүзләренә риза булды. Ярар, кешәнләсәң кешәнләрсең, тик бик кыска итмә, ач калдырырсың диде. Булар йортка чаптырып кайтып кергәндә, урам як өйнең баскычында чалма чапан күренде. Алтынбай гомер буенча мулла мәзине тик фидия өчен генә яшәүчеләр дип исәпли. Аларны вакытсыз күрсә, вакытсыз очратса, күңеленә шомлы үлем куркынычы килә иде. Чалма чапан күзенә чалынгач, моның мәзин икәнен таныгач, йөрәге шу итеп китте. Үзенә үлем китергәндер кебек булды. Арбадагыларның һәммәсенә ишетелерлек итеп, нишләп йөри монда бу кызгын диде дә, үзе сикереп төшеп, шул чалмага таба йөгерде. Карт бу арада хәлсезләнеп тора. Билем, аркам дип күп ыңгыраша. Иртәдән ятып калды. Печән җыючыларның һәммәсе дә ишек төбендәге чалманың шуның белән, авыру белән, үлем куркынычы белән багладылар. Бу Гөлбануның йөрәгенә агу булып кадалды. Аның әнкәсе Фәтхия карчык һәр кайчан Сабира кодагыйның холыксызлыгыннан зарланган сайын күз яшен сөртеп сөйли иде. Илаһым хуҗам, ичмасам Шиһабетдин коданың гомерен озын кыл. Ул исән булса, бик артык кытырынырга Сабирага юл куймас, тыяр, ир кеше бит ди торган иде. Күзенә яшь килде. Йөрәген курку алды. Бу йортка бәхетсез аяк белән килдем күрәсең дип шымланды. Ләкин ни булды икән дип сорарга батырлыгы җитмәде. Тик өйгә кереп, токмачлы бәрәңгеле катык каткан ашка утыргач кына, Алтынбай агасы үз алдына мыгырданган кебек әйтеп куйды. Мәзин күргәч, котым ычкан иде. Аллага шөкер, алай куркырлык әйбер юк икән диде. Атасы Шибайның хәзер яңадан азрак турып утырганын сөйләде. Гөлбануның йөрәгеннән авыр таш алынды. Иркенләп сулады да ашарга кереште. Һәммәсе шулай авыр эштән соң йотлыгып ризыкланганда, күршедән бер ачы сызгырган тавыш килде. Сәкенең түбән як читендә утырып ашаган Миңлегалим кашыгын ташлады да, сикереп, йорт як тәрәзәгә атылды. Үзе башта авызына 2 бармагын куеп, тагы яманрак, әчрәк сызгырды. Аннан башы белән тыгылып, күрше йортка яшь, кечкенә, ләкин яңгырак тавыш белән кычкырды. Апуш, апуш, синме? Хәзер киттем диде дә, табакка килеп яңадан 1-2 генә кашык токмач капты да, анасының кая ашыга икән бу чаклы? Качмас, өлгерер идең әле, ашыңны ашап бетергәч тә диюенә карамастан, ак киез эшләпәсен, бишмәтен,
Яланда кунганда ябынып ятарга атасының шикмәнен алды да йортка ташланды. Кые баганасына 3 ат бәйләүле иде. Берсен атланды, икесен нукталап, ике яктан җитәкләде дә күршедәге малайга: "Апуш, әйдә киттек" дип тагы яңгыратып кычкырды. Үзе атлары белән яланга кунарга чаптырып чыгып китте. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Егерме алтынчы бүлек. Бу төнне куркыныч астында үткәрделәр. Таң алдыннан берничә тапкыр картның сулышы тарайган кебек булды. Ләкин озак бармады. Ясин чыгарга, мулланы чакыртырга уйласалар да, өлгерә алмадылар. Шиба яңадан күзләрен ачты, иркенләп тын алды. Үзенең үлем алдындагыга охшашлы хәленә карамастан, карт крестьян хуҗалыгының һичбер җебен үз кулыннан ычкындырырга теләмәде. Кояш чыгар алдыннан зур улы Алтынбайны чакыртты. Бүген кемгә, кая барырга, нәрсә эшләргә икәнен санап кушты. Кичә, диде, картлар печән бүлеп йөрделәр. Мин бара алмадым. Үз урыныма Хисамины җибәрдем. Бик үзгәләгәннәр. Безгә Каенлы күл тамагыннан Ак ятуның югары ягында бер шыбага чыккан. Андагысы әйбәт булыр. Тагы теге былтыр печән чапкан Әчеле күл бар бит. Шуның асты икән. Бусы бик түндәкле начар сазлык җир. Юне булмас. Син үзең сажынны ал да, үлчәп, шикләрен таптап кайт. Закир белән Фәсхи хәзер үк Каенлы күл тамагындагы өлешкә китсеннәр, диде. Бераз хәлсезләнеп ятты. Алтынбай бер сүз дә әйтми чыгып китә башлаган иде. Карт яңадан туктатты. Улына шелтә белән карады. Син нәрсә? Сүз беткәнне көтми качасың. Мин ул көнне ашлыклар карап кайттым. Тарының үзән елгага караган түбән башы бик чүпле. Сыңгарак калдык калуын. Барыбер утамый булмас. Бүген синең балаларың белән киленнәр өчесе дә шунда барырлар. Колакларына тукып җибәр. Битерми кайтмасыннар. Анда ике барып йөрерлек эш юк. Йокламасыннар. Карт туктады. Улы башын кошыбрак ишеккә таба кузгалды. Алтынбай үзе дә 50-гә карап бара. Аның 12 яшьлек улы, 10 яшьлек кызы бар инде. Чәченә чал керә башлаган. Моның кебек мужиклар әллә кайчан инде үзенә йортлы җирле булып, үзләренә аерым хуҗалык булып яшиләр. Бу һаман атай кул астыннан котыла алмый. Картның үзенә әллә кайчан үләргә вакыт инде. Юк, ул әле һаман яткан җиреннән: "Син алай ит, хатының булай итсен, улың монда барсын, кызың тегендә барсын" дип кушып ята. Чал сакаллы крестьян булардан әллә кайчан ук туеп беткән иде. Хатыны Фәүзия дә: "Аерылыйк, аерылыйк, аерылыйк" дип туктаусыз колак төбендә мыгырданып тора. Вакыт, әллә кайчан аерылырга, үз башланырга вакыт иде. Тик менә кайбер исәпләр генә бу йортка бәйлиләр. Карт бит ул турыда сүз ачсаң, кул гына селкә, булмас, юкны йөрмә ди. Аңа карамаска да булыр иде. Башкалар бит талашалар, сугышалар да аерылып чыгалар. Аннан акрынлап үз туфракларында үз ояларын кыралар. Алтынбай кемнән ким? Ул да аш үлмәс иде. Шулай да менә бер әйбер җеп кебек бәйләп тота. Талашып, сугышып аерылсаң, карт сине өстендәге киемең, хатыныңның кызыл яулыгы белән куа да чыгара. Бер уч ашлык, бер казык, бер чебеш тә бирми. Әгәр инде теш кысып түссә, атай үлгәч, үзара мал бүлгәндә Алтынбай алай алдатмас. Бу турыданың гомер буенча кырып килгән исәпләре бар.
Бу уйлар мужикның башына бик күптәннән керделәр. Әллә кая тирән төшеп утырдылар. Шулар аңа түзем, чыдам бирделәр. Ләкин һаманда бер аягы белән кабергә баскан картның яткан җиреннән һаман кушып, баш булган булып ятуы аның теңкәсенә бик тиде. Атасы яныннан теге өйгә чыкты. Шулай кушканча кемгә кая нинди эшкә барырга икәнен сукранып, рылдабрак әйтте. Улларның, киленнәрнең дә һичбер нәрсәгә исләре китмәде. Бары да шулай гомер буена Шибайның таягы буенча йөрергә өйрәнеп беткәннәр инде. Моңа берәү дә гаҗәпләнмәде. Аталарының авыруына да күнеккәннәр иде. Нәрсә? Аңа бит инде 70 яшь. Җитмәсә тагы үткән ел билен имгәтте. Арада тик Гөлбану гына кайнатасының каты чирләп китүенә бик борчылды. Әнкәсе Фәтхиянең: "Илаһым хуҗам, Шибай коданың гомерен озын кыл. Ул үлеп, ялгыз Сабира кулына калса, харап бит, илаһым хуҗам", дип елап сөйләвен тагы хәтерләде. Җиңгәләре белән, балалар белән утауга барганда да, анда тукталып икмәк ашаган чакларда да, ул үзенең миенә кереп утырган караңгылы кайгыдан чыга алмады. Фәүзиянең 2 баласы аңа бик өйрәнеп, якынайып киттеләр. Кечкенә кыз бала Фагыйлә яшь җиңгәсенең чибәрлеген дә, өстендәге яңа күлмәген дә, чәченә үргән ал тасмасын да бик яратты. Күңеле белән тартылып, һаман аның тирәсендә сырынды. Ашаганда "Мин матур җиңги янына утырам" дип балаларча туп-тур әйтеп куйды. Гөлбану үзенең чәч үргешендәге ал тасмасын алып, кызның чәчен тарады да, шул үзенең ал тасмасын бүләк итте. Шуның белән аның кечкенә сыек чәчен матурлап үреп җибәрде. Фагыйләнең башы күккә тиде. Бөтен яшь, саф йөрәге белән үзенең матур җиңгәсе Гөлбануга багланды да куйды. Малай Миңлегалим башта читенсенер кебек иде. Кичә кибән салганда Гөлбануның ирләр кебек батырып чәнчүен күргәч үзләште. Аның белән бергә чүмәлә тарттырганда, уйнап көлеп, болын яңгыратулар вакытында, бигрәк тә Закирга караганда булар тизрәк китереп аударган шатлыклы чакларда, малай яшь җиңгәсен бөтенләй үзенә дус кебек тоеп китте. Бүген утауда ул инде бөтен күңеле белән ярата башлады. Көн буе сабан сөрергә, тырма-тырматырга, печән җыярга, урман, көлтә ташырга һәммәсенә Миңлегалим риза. Һәммәсен эт булып арса да яратып эшли. Әмма менә утау аның дошманы. Билдә авырта, билчәннәр кулны да чәнчә, эшләгән эшең дә күренми. Ул ел да шулай сукрана, җае чыкса, башка эшкә качу ягын карый иде. Бүген дә дәртсез килде. Һаман билен тотып, борынын казып, утамый азапланды. Шулай да алыны артта калмады. Менә бәхет. Яшь җиңгәсе башын да күтәрми, һаман утый да утый. Үзенеке белән бергә ялкау малайның алынын да сыдырып алып бара. Менә бит, уңган җиңгәң белән янәшә туры килсәң, ничек рәхәт икән. Балалар икесе кичәле бүгенле эш эчендә яшь җиңгәләренә күңелләре белән багландылар. Бу Гөлбануга көтелмәгән юаныч булды. Фагыйлә белән Миңлегалимгә кулыннан килгән һәммә әйберне эшләп, аларның күңелләрен табарга тырышты. Ләкин бу гына хатынның йөрәк төбенә авыр таш белән яткан кайгысын юып китә алмады. Утау артыннан тагын печән җыюлар, кибән салулар килде. Аннан арыш урагына төштеләр. Бу Гөлбану өчен икенче сынаш иде. Ләкин сер бирмәде. Нурый карт үз балаларын бик яшьли эшкә куша, каты эшләтә, рәхимсез күп усал эшләтә, арытып эштән чыгарганчы эшләтә иде. 7 яшьтән шундый каты эш эчендә кайнап чыккан Гөлбануның куллары бик ярларга, гайбәткә урын калдырмадылар. Яшь килен беренче көнендә үк 2 килендәшен дә уздырды. Аның артында таза бәйләнгән ире көлтәләр ирләрнеке кебек үк булып тезелеп бардылар. Уракка төшкәч, Фагыйлә белән Миңлегалим бу җиңгәләренә тагы да ныграк дусландылар. Үзләре теләп, алында аның 2 ягыннан төштеләр. Миңлегалим малай кеше ялынмады. Үз алынын үзе алып барды. Ләкин кечкенә кыз
Үзенең матур җиңгәсенең канаты астына бик сыенды. Әзрәк артка кала башласа, аңа карап елмайды, көлтә бавы өзелсә, көлтәсен зуррак ясап, бәйли алмый азапланса да, җиңги, менә шуны гына кысып бир әле дип әйтә торган булды. Уракның беренче көнендә Юри көлтә санаштылар. Арада иң күбе Алтынбайда иде. Закир, Фәсхи, Гөлбануларның өчесенеке бер чамада 180 шәрне урганнар. Кич кайтыр алдыннан чүмәләгә җыя башлагач, уртанчы ул хахылдап көлеп, кычкырып җибәрде. Ямсыз сүз катыштырып, мактаулы килен дип бавы шишелгән бер көлтәне Гөлбану өстенә шаяртып ыргытты. Һәммәсе кычкырып көлә башладылар. Гөлбану, кур булдым, әдәм мәсхәрәсенә калдым бугай дип, кымач кебек кызарды. Шулай да тиз бирешәсе килмәде. Тузган көлтәнең бавын барып тотты, оялыбрак күтәрде дә әйтте: «Бу минем бау түгел, менә минекеләр ничек? Мин бырып аска тыгам», диде. Башта ышанмадылар. Бүтән көлтәләрен китереп, бауларын чагыштырдылар. Алтынбай Гөлбану яклы булды. Бу тузган көлтә яшь киленнеке түгел икән. Кулы белән ясап күрсәтте. Алайса кемнеке була дип тавыш күтәргәннәр иде. Крестьян соры күзен кысты, кичкенә Фагыйләгә таба карады, төртте, ләкин баланы елатмас өчен, анысын белмим, илләмәгәр яшь киленнеке түгел бу дип, сүзне икенче якка алып китте. Шулай кызу эш кайнаган көннәрдә, кара юрганы телгә алып, Гөлбану ире Закирга 2 тапкыр елап әйтте. Башкалар барып та кайтты инде. Нигә мине генә мәхрүм итәсең, диде. Бу сүз гадәт буенча яңа киленнең үз туган иленә, ата-аналарына кияү белән бер генә көнгә булса да кунакка барып күрешеп кайтуы турында иде. Ир үзенең анасы алдында атасы Шибайдан сорады. Карт сүзсез күнде. Нәрсә диде? Бер синнән калмас, ата-баба йоласы, атыңны җик тә барып кайт, тик озаклама, эшнең тыгыз чагы, диде. Ләкин Сабира риза булмады. Айрым алып улын тиргәде. Оятың бармы, юкмы синең? Атаң хәл эчендә, бүген иртәгә үлем көтә, анда яланда җыелмаган ашлыгың чиреп ята. Син яшь кәләш белән кунакка чабырга итәсең, битең кая, диде. Закир аптырап анасына карады. Соң бит әнкәй, ил йоласы шулай бит инде, нишлим? Башка киленнәр барып кайттылар, нигә мине генә мәхрүм итәсең дип елый бит. Бу бәрелеш өстенә Алтынбай хатыны карт килен Фәүзия килеп чыкты. Үзен тыя алмады, кайнанасына чәнчте. Җә харап инде, бер кичкә барып кайтканда дөнья җимерелмәс. Синең кымсызлыгың ул, диде. Йорт эчендә уллар, киленнәр, балалар арасында яшь килен Гөлбануны аталарына кунакка җибәреп кайтару үзенә бер эш булып күтәрелде. Һәммәсе Сабирага каршы аякландылар. Алтынбай көлеп әйтте: «Тукта, мин бу убырлы карчыкны бер өйрәтим әле», диде. Ындырда чәчүгә дигән арышны сугалар иде. Сабираның тау астында, ерак урамда чирләп яткан сеңлесе Бәдриягә хәл белергә киткәнен карап торды да Алтынбай әйтте: «Закир, бар, тиз тарантаска күк атны җик, килен син әзерлән, тиз бул. Убырлы карчык кайтканчы, капкадан чыгып китәрлек булырга кирәк», дип кытыртты. Гөлбануның һәммә нәрсәсе әллә кайчан әзер иде. Ашыгып, битендәге тузаннарын юды, тиз-тиз кершәнен ягынды. Ыйык белән күн кәвеш, яңа күлмәк киде, шәл ябынды да, төенчеген күтәреп йортка чыкты. Яшь җиңгәләрен булай яшереп кунакка җибәрү шатлыгыннан кичкенә кыз Фәгыйлә дә, Миңлегалим дә бөтенләй канатланганнар иде. Малай капка башына менеп, карт анасы Сабира кайтмый микән дип карый торды. Ул арада үзенең йөрәгенә пычак чәнчелгән кебек: «Закир абзыкай, тизрәк, карт әнкәй ындырга җитте», дип акырып җибәрде. Үзе бар көченә йөгереп барды да, урам капканы тутырып ачты, тарантаска җигелгән атны шуңа таба китереп куйды. Аннан-моннан киенгәләп Закир күренде. Аны төрткәләп, этәреп арбага менгерделәр. Гөлбану юрган белән мендәрен төзәтә-төзәтә, кечкенә кайнысына сокланып карады. Чыбыркы шартлады, ат кузгалды, малай әшче сызгырды. Нәкъ менә шул вакытта тегеннән ындырлар, абзарлар арасыннан арып, ахылдап, ачуыннан кара тиргә батып, зур буйлы Сабира карчык кайтып керде. Күзе белән арбага ташланды.
Улы белән киленен таныгач, бөтенләй шашты. Ни әйтергә белмәде. Аллаһының каһәре суқсын, муйныгыз астыгызга килсен, мәңге бәхиллегем юк дип тиргәнеп, җенләнеп, балаларын, улларын, киленнәрен каргап, һәммәсенә явыз дұғалар кылып, үзенең өенә, почмагына кирип капланды. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Егерме җиденче бүлек. Үзенең туып үскән иле Кара Юргага, әнкәсе Фәтхия карчыкка кайткач, Гөлбану бөтенләй яңадан туган кебек рәхәтләнеп, иркенләп китте. Җиң сызганып эшләгән яланнарын, җиләк җыйган тауларын, урманнарын, суга йөргән чишмә буйларын һәммәсен сагынган, һәммәсен күрәсе килеп, йөрәге өзелгән иде. Күреп күзе туймады, сөйләшеп сүзе бетмәде. Анасы Фәтхия карчык белән матур җиңги Мәфтуха белән елашып күз яше кипмәде. Санаулы 2 тәүлек гомер шулай яшен кебек үтте дә китте. Матур җиңги Мәфтуханың язмышы бик аурайган булып чыкты. Ирлеген иткән. Балам юк, баласыз гомер тозсыз аш дигән сылтау белән Мәфтуха өстеннән 2нче хатын алган. Матур җиңги әйтә, бик үткен, бик усал нәрсә ди. Әле килгәненә ничә ай гына булды, менә шул арада да назлы яшкәләш булып, матурланып, чытлыкланып, куштанланып ирне кулга алып бетерде ди. Менә ди, мин хәзер ул йортта асрау хатын кебек булып калдым. Бөтен кара эш, кара хезмәт минем җилкәдә ди. Ул ди, ак кулланып, назланып, минем өстән хуҗалык итә ди. Карынында 4 айлык баласы бар, менә шулда булгач, хәзер ди, ир алдында да бик кадере үсеп, артыграк борынын күтәрә башлады ди. Сүзенең очы-кырые булмады. Матур җиңги күз яшьләренә бутап, Гөлбануның элекке сөйгән егете Лотфи турында да бик озак сөйләде. Ирләр ди, бар да бер икән, берсенә дә ышанырга ярамый икән ди. Менә синеке дә ди, яратам, үләм, аннан башкага күңелем дә күзем дә төшми дип ант ичеп йөргән булган икән. Ат койрыклары кистереп маташканда иде. Аягы төзәлгәнлегенә көтте дә, Шәрип ахунны яучыга җибәреп, Карамалыдан кибетче Гыйльман дигәннең кызын алды, шаулатып туй итте. Хәзер менә бергәләп дөнья көтәләр ди. Гөлбану күңелен тыя алмады. Лотфи иләнгән Карамалы кызы турында күп сөйләште. Матур микән, эшкә уңган микән, әйбәт торалар микән, яратышалар микән дип кайта-кайта нечкәләп җентекләде. Мәфтуха бу турдагы гайбәтләрне күп белә иде. Йөрәгем бушап калсын дип һәммәсен шиште. Лотфи өйләнгән Карамалы кызының матурлыгын да, тегү-чигүгә, каюга уңганлыгын, бирнәсе искиткеч зур булганлыгын да әйтте. Шуларга ялгап, буяуны үзеннән дә кушып тагы. Бик яратышмыйлар бугай. Кыз санга сукмый имеш ди. Һаман үзенең аталарына кунакка китү ягын карый имеш. Анда барса, атналар буе ята имеш дип өстәде. Бу соңгы сүзләр Гөлбануның күңелендә әллә кайларда яшерелгән, әллә нинди билгесез кылларын тибрәттеләр. Нәрсәдер уянырга иткән, нәрсәдер баш күтәрергә теләгән кебек, шулай яратышмый китсәләр, талашып аерылышсалар, кем белә, әллә Ходай язган булса дип, хәлсез генә өметкә таба юнәлде. Ләкин шунда ук үзен үзе кисте. Эй Ходаем, кая инде? Кискән икмәк кире ябышамы дип, үзенең өметен күңелсезлек белән каплады. Шулай да йөрәгенең әллә кайсы бер катлавында, әллә нинди ерак төпке бер почмакта, ниндидер бер кечкенә, хәлсез җылы тойгы әз генә кузгалды, җанланып алды.
Лотфи белән Карамалы кызы арасындагы хәлләр турында булган гайбәтне ул бар эш дип, яратышмыйлар икән дип ясап бетереп куйды. Менә шул аның теге ерак яшеренгән хәлсез, ләкин җылы, якты тойгысына ризык бирде, нигез булды. Анасы Фәтхия карчыкка үз тормышы турында начар яктан һичбер сүз әйтмәсә дә, булай серләшеп киткәч, Мәфтуха җиңгәсеннән яшерә алмады. Мин ут эчендә көн итәм. Кайнанам кытырган эттән булай яман. Бәхетсезгә кояш карамый диләр. Менә инде кайнатам да хәл эчендә ята. Бүген иртәгә үләр диләр. Ул үлсә, убырлы карчык минем башымны ашар инде дип өзелеп елады. Анасының бетмәс төкәнмәс тәмле ашлары, майлы кыймаклары, куе каймаклары, симез бәрән итләре, тутырган тавыклары белән өзлексез сыйланды. Сердәш җиңгәсе белән елашты да, Гөлбану тагы ире белән бик ярга, кайната йортына кайтты. Анда Сабира кара чырай белән әрләп каршы алды. Оятсызлар, битсезләр, үләргә яткан аталарын, ялан тулы ашлыкларын ташлап, кунакта эчәр көн торалар дип әче зәһәр телләнде. Ләкин үзе уйлаган, үзе әзерләнгән дәрәҗәдә йөрәген бушата алмады. Закир белән Гөлбану Тарантас белән өйгә кайтып төшкәндә, йортта 2 арбага ат җигелгән, менә хәзер чыгып китәргә дип ашыгыч тиянәләр иде. Бүген 1 август икән. Келәт астында җигүле ат тора. Алтынбай 25 чиләк арышны арбага төягән. Йөген ул агач шырпылар белән тегеп, аркан белән бәйләп бетереп бара. Аның улы Миңлегалим 3 җир тырмасын берсе өстенә берсе каплап, тешләрен югары таба каратып салган. 2 атка мичәү җепләре белән эләктергән дә, үзе кола биясенең сыртына киез чикмән салып, менәргә әзерләнеп маташа. Булар аталы-уллы бүген арыш чәчеп, тырматырга баралар. Фәсхи 2 бер арбага ат җигеп, чалгылар, тырмалар салган. Ашарга катык белән икмәк, эчәргә су куйган. Карт килен Фәүзия дә, уртанчы юаш, йомшак килен Сыйддыкка да шунда кайнашалар. Булар әле яңа җитеп өлгергән солыны чабып бәйләргә китәргә әзерләнәләр. Закирлар кайтып төшкәч, иң элек кечкенә кыз шатланып кычкырып җибәрде. Яшь җиңгәсе Гөлбануга арбадан төшү белән килеп тотынды. Без сылыга китәбез, әйдә син дә калма дип аның тирәсендә яңгырады. Зурлар кара юрга кодаларының исәнлеген сорашканда, бу кечкенә кызга җиңгәсе тегеннән алып кайткан кечкенә тәмле бәлешне биреп тә өлгергән иде инде. Алтынбай тулы зур йөк өстенә чәчү тубалын куйды. Үзе менеп утырды. «Җә, хәерле сәгатьтә булсын, чәчүгә китәм» дип атын кузгатты. Миңлегалим кола биясенә атланып, айгырны җитәкләп, тырмаларны җирдән өстерәп атасына иярде. Монда тавыш кузгалды. Сабира дөнья селкетеп тиргәргә тотынды. Кунак арбадан төшкәндә дә, өйгә кирип әйберләрен урнаштырганда да, шишенеп, яңадан эш киеменә киенгәндә дә туктаусыз әрләде, зәһәрләнде. Ләкин вакыт тар иде, киңәя алмады. Закир белән Гөлбану чабаталарын, ак җиңсәләрен, иске күлмәкләрен эләктерделәр дә йортка чыктылар. Җигелгән атка утырып, Фәсхиләр белән бергә яланга, солы чабып бәйләргә чаптырып, кычкырып көлешеп киттеләр. Ана карчык, миннән кытыла алмассыз, кайткач мин сезгә танытырмын дип, ауру карты янына керде. Солы, брай, бодай урылып, чабып бәйләнеп беткәнче, арышны да чәчеп тәмамладылар. Шаулашып, көлтә ташырга тотындылар. Бу арада хатыннар тары урды, борчак йылыкты. Кибән куюдан бушаган бер яңгырлы көндә Алтынбай үзе барып кара бодайны чабып ташлады. Ындырлар саф-саф тезелгән, очланып түгәрәкләнгән зур кибәннәр белән тулдылар. Ул арада чапкан кара бодай кипте. Көн аяз чакта сугып калыйк дип, тагы һәммә атларны, арбаларны, карт белән карчыктан башка һәммә кешене алып, чиләкләр, капчыклар, көрәкләр, сәнәкләр, салам агачлары, чабагачлар төяп, яланга карабыдай сугарга куна киттеләр. Бу үзенә бер зур эш булды.
Һич кемгә кирәге күренмәсә дә, бер кеше кушмаса да, кечкенә кыз Фагыйлә дә бөтен йортны бер юлы аякка бастырган бу кызыклы куна ятудан читтә калмады. Зурлар белән бергә барды. Бергә шаулап, кычкырышып кайнашты. Башка эш табылмаганда, карабыдай сугучыларга бәрәңге пешерде, чәй кайнатты, табак савыт юды. Карабыдай быел тирә-якта бик харап уңды. Дисәтинәдән 150 путлап алган урысларны сөйләделәр. Ләкин Шибай, соранланып, яз көне базарга чыкмады. Күрәләтә йорттагы начар, чүпле орлыкны чәчтерде. Алтынбай ул вакытта да сукранган иде. 2 көн азапланып, 70 путтан артык карабыдай күренмәгәч, әле дә атасын кызганмый каты сүкте. Бу яланның азаккы эше иде. 2 йөкне элекке көндә үк җилгәреп, тазартып, йортка илтеп бушаттылар. Калганын үзләре белән 2 арбага төяп алып кайттылар. Закир кайтышлый күпер төбендә үк тимерлектә эшем бар дип төшеп калды. Фәсхи алгы аягының йөрәк итенә шырпы кереп, каты аксый башлаган кыла бияне Намаҗан ыстага күрсәтергә алып китте. Сыйдыкка килен кайткач та агач киледә тукмак белән иртәгә беленгә тары онлатырга тотынды. Шулай һәммәсе таралып беттеләр. Йөкләрдәге карабыдайны келәткә, өсәккә кертеп бушату бөтенләй Гөлбану өстенә калды. 6 путлык зур агач чиләкне алды. Сысқы белән чумырып, бер-бер артлы 2-не бушатырга да өлгермәде. Урамга караган ак өйдән елауга охшаш бер тавыш килде. Аның артыннан тәрәзә аркылы мулланың шымлы чалмасы күзгә чалынды. Борын тавышы белән «Инна лилләһи вә инна иләйһи рәҗиғун» дигәне ишетелгән кебек булып китте. Балалар, мал кагылмасын дип, йөк янында карый калдылар. Гөлбану чиләген, сыскысын арба өстенә куйды да, кое төбендә бәрәңге юып торган карт җиңгәсе Фәүзиягә барды. Курыккан, агарынган йөз, каушаган сүз белән: «Җиңгәем, әткәйнең хәле начар бугай, анда елыйлар» диде. Икесе дә эшләрен ташлап, урам як өйгә йөгерделәр. Шул арада капкадан мәзин килеп керде. Алтынбай ашыгып кайтты, тиз-тиз атасы янына керде. Киленнәр эштә ни барын белә алмыйча катып тордылар. Аннан акрын-акрын баскычка менеп, колакларын ишек ярыгына куеп, тыңлый башладылар. Кемдер эштән төртеп ишекне ачты. Анда кайнаналары Сабираның мулла мәзиннән йөзен каплабрак елаганы күренде. Закир белән Фәсхи дә кайтты. Өйнең түренә, сәке өстенә кыйблага йөзен каратып, Шибай картның гәүдәсен ипләп салдылар, күзләрен йомдырдылар. Гөлбану түзмәде. Аның йөрәгеннән нәрсәсендер кисеп, өзеп алдылар. Кайнатаның үлеме белән бергә үз көне каралып киткәндәй тоелды. Шунда ишек төбендә, кешеләр алдында ук күзләрен яулык чите белән сөртә-сөртә, үксеп елап җибәрде. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Егерме 8-нче бүлек. Хәйрнисаларга шул төн ат менеп Миңлегалим барып кайтты. Карт атасы үлгәнен хәбәр итте. Хатын шул таңда ук ире Әфтахны утыртып Бикъярга килеп җитте. Шибайның өлкән кызы юаш, сабыр, эшчән Миңниса да сеңлесеннән калышмады. Булар икесе дә үги агалары Алтынбайның кымсызлыгын беләләр иде. Әгәр барып өлгермәсәң, атайдан калган мирасның анысын яшерер, монысын качырыр, шулай коры кул күтәреп калырбыз дип курыктылар. Беренче көннәр картны күмү мәшәкатьләре эчендә үтеп киттеләр. Исән чагында сүзләр бик куе иде. Заманында зур дан тотты.
Кантун булган чакларында бик гөрләде. Башкортстанда кантунлыклар бетерелгәч тә, һаман урыс түрә алдында сүзе үтүчән булып калды. Дөрес, аның турында вакытында телләрдә күп ачы сүзләр бар иде. Башкорт картлары Шибайны «Бу килмешәк татар безнең майга симерә. Бу килмешәк татар безнең башкорт каны белән күбенә» дип шелтәләп әйтүдән курыкмадылар. Иделбай атлы башкорт карты: «Син урысның үзеннән ямансың, син урыс губернаторының пычрак крәгесең, башкортны талыйсың» дип халык алдында ямсезләп сүкте. Моның өчен Шибай үч алмый калмады. Иделбай картны Себер җибәртте. Бу шагыйрь җырчы адәм иде. Ирак Себердә дә үз хәленнән моңланып, Шибайны чәнчеп бәйтләр чыгарды. Бу бәйтләр башкорт арасына таралды. Киленнәр, карчыклар елап-елап моны укыйлар, Шибайны каргыйлар иде. Ләкин бара торгач, яңа эшләр туды. Икенче кешеләр турында бәйтләр чыкты. Элекке кантун Шибай үз эшләре эчендә исемле, көчле бер карт булып калды. Ул яшь чагында калада 6-7 ел зур бер мәдрәсәдә булган иде. Ләкин гыйлемгә күңел куймады. Күбрәк вакытын кала балалары белән күгәрчен очыртып уйнауга бирде. Шунда аз-маз урысчага да шымарды. Үсә төшкәч, мәдрәсәгә килгән казак шәкертләре белән дуслашып, җәйләрендә Казакстан даласында, уел кебек ярминкәләрдә вак-төяк сату белән дә азапланды. 20-гә җиткәч, бер бузыклыгы өчен мәдрәсәдән кудылар. Уку дәрте сүнгән иде. Бик ярга атасына кайтты. Алдагы көзгә каралып, гаскәр хезмәтенә алынды. Анда усал, үткен солдат, соңра каты куллы ефрейтор була алды. Патша хезмәтен тутырып кайткач та, ул кара халык, кара сарык дип йөртә торган крестьяннар арасында бөтенләй югалырга риза булмады. Үзенчә киңрәк дөньяга чыгарга омтылды. Шул исәп белән башкорт картларына башкорт ил башлыгы олы аталар белән дусланды. Бер ягы белән аз-маз мәдрәсәдән алган гадәтенчә сүзгә осталыгы, шымалыгы белән муллалар арасында да дус иш тапты. Урыс түрәгә туктаусыз хезмәт күрсәтә барды. Шулай терәкләнеп, баскычланып, күп мәшәкатьләр соңында килмешәк татар Шибай бер вакыт Башкортстанда кантуннарның берсе булу дәрәҗәсендә кичерде. Үлем, җиназа өстендә бу озын, катлаулы гомернең тик ак яклары гына телгә алынды. Иткән изгелекләре генә күтәрелде. Әмма берәү дә ерак Себердә Шибайны сүгеп үлгән карт башкорт Иделбайның каргышларын, аның халык эчендә елап укылган ачы бәйетләрен хәтерләмәде. Буларны үлем каплады. Үлем артыннан калганнар эчендә мал кайгысы баш күтәрде. Теге Алтынбай безне мирастан кыры калдырмасын дип куркып килгән Миңниса белән Хәерниса кайдан сүз ачарга белми, җиназа үткәч кире кайтып киттеләр. Шибайның эше, 7-се дә бик яхшы, бик тыныч үтте. Тик менә 7-сен үткәрергә дип җыелган мәҗлес таралгач, каладан бер кәгазь килеп төшүгенә бераз кытыршылык тудырды. Закирны иләндергәндә бирелгән 300 сумның яртысы каладан бурычка алынган булган икән. Карт кул куеп, кәгазьдә биргән икән. Ничек тә хәзергәчә шуны түләми кичектереп килгән. Үзе үлү белән бу калкып чыкты. 10 көн эчендә түләргә сорыйлар. Булмаса, Шибайдан калган малны килеп язачаклар. Алтынбайның каны бик кайнады. Закир өчен алган, анда безнең эшебез юк дияргә дә чамалады. Ләкин егет абзасының авызын җиңел каплады. Син өйләнмәдеңмени? Синең хатының өчен бу йорттан мәһәр түләнмәдемени? Зур ызгышка китмәде, сүз шунда киселде. Бу 150 сум бурычны үз вакытында түләү өчен бер ат, 100 пот бодай, йыллаган чуар үгез кирип китте. Инде кытылдык дип иркен суларга өлгерә алмадылар. Исәнбикә болынының кулдан ычкыну куркынычы алга килеп басты. Бу кечкенә тугай өчен башкортлар Шибайны булай да шелтәлиләр. Без сиңа җир сатканда илчелек, тылмачлык кылганың өчен берничә ел файдаланырга гына бирдек. Син аны үз исемеңә мәңгегә беркеттең, үзеңнеке ясадың диләр иде. Шулай да башкорт җәмәгатьләренең үз юлбашчылары аркылы кул куеп,
һәммә җирдә ныгытылып өлгергәнгә, кире ала алмаганнар иде. Хәзер менә шуның бер уңайсызрак ягы бәреп чыкты. Бик ярның күбе кебек, Шибай да көязләнергә, киңрәк торырга ярата иде. Түшәгенә күрә аягын сузуны оныта торган иде. Акча бик кирәк чагында бу Исәнбикәне салып, крестьян банкасыннан бурычка алган булган икән. Бу да түләнмәгән икән. Хуҗа вафат булгач, мирас бүленә башлаганчы дип ахры, бу турыда да кәгазь килеп төште. Моның хәбәре бик зурайды. Мужиклар, бу йорт чирек нигезгә салынган икән. Карт үзе кабергә керүгә җимерелә башлады. Исәнбикә дә китә икән, барлык малын да язалар икән дип шәнчеп сөйләделәр. Сүз барып ирешү белән, Шибайның кияүдәге кызлары Миңниса белән Хәерниса тагы ат җиктереп кечкенә улларын утыртып Бикъярга килеп җиттеләр. Тарала торган малдан үз өлешләрен эләктереп калырга тешләрен кайрап, Алтынбай белән талашырга әзерләнделәр. Ләкин эш бер Алтынбайда гына түгел иде. Закир да, уртанчы ул Аңгыра Фәсхи да бу бай үләнле, кадерле болынны кулыннан ычкындырырга теләмәделәр. Моңарчы килгән кебек, һаман файдалану ягына тешләре тырнаклары белән тотындылар. Тагы бераз ашлык сатарга, зур чуар сыер белән бер 10 сарыкны базарга чыгарга чамаладылар. Ләкин ике кыз моңа якын килмәде. Җир, урман, болын кебек нәрсәләр барыбер ирләргә генә китә инде ул. Читтә кияүдә булган Миңниса да, Хәерниса да моңардан бер төрле дә табыш күрә алмыйлар. Әмма шул Исәнбикәне коткарам дип, ничаклы мал сатмакчылар. Буларга бит кызларның өлеше дә кирип югала. Кызларның тияре кими, бу турыда сүз, талаш, ызгыш, үпкәләш озакка барды. Хәерниса үзенең анасы Сабирага да каты әйтте. Син үзең монда торганга улларыңны яклыйсың, безне көпә-көндез кеше алдында таларга әйтәсең, диде. Староста килгән иде. Хәерниса йөзен аз-маз каплап башлады. Кызгач яулыгын бөтенләй ачып җибәрде. Сез барыгыз да бер, барыгыз да ирләрне яклыйсыз дип әрләште. Алтынбайның бу турыда бер аерымрак исәбе бар иде. Әгәр ага-эне риза булса, ул бурычка акча тапмакчы. Исәнбикәнең бирәчәген үз кесәсеннән генә түләп, болынны бөтенләй үзенеке итмәкче. Ялгыз үзе хуҗа булмакчы иде. Бармагы белән санап, ике энесенә моны озаклап сөйләде. Ләкин булар һич нәрсә аңламадылар. Агаларына, син безне утыртырга әйтәсең дип сүгенеп бәйләнделәр. Арага староста да катнашты. Сезгә барыбер түгелме? Бурыч өчен кулыгыздан алалар бит. Алтынбайда калса сезгә ни зыян, диде. Ләкин Закир белән Фәсхи бу эштә үзләренә зыян юклыгын, үзләре онытылмавын һич бер төрле төшенә алмадылар. Закир бер сүзне кабатлый бирде. Нәрсә син булай? Исәнбикә дә сиңа, бары да сиңа, бөтен әйберне үзеңә тартасың, безгә ни кала, диде. Булар шулай талашып берничә көн югалттылар. Түләү вакыты үтте. Исәнбикә булардан ычкынып, банк аркылы әле былтыр гына башкорт җиренә утырган хахуллар кулына керде. Алтынбай моның өчен әрне бетә алмады. Ләкин болын киткән, башыңны ташка ырсаң да кире кайтмый. Исәнбикә артыннан калкып чыккан тимер сабаннар, машиналар бурычы бигрәк тә Хәерниса белән Миңнисаның ачуын кабарттылар. Ике кыз бусын бөтенләй күктән төшкән бер бәла итеп карадылар. Шибай үз заманында башлап тимер сабан кертте. Җилгәрү машинасы алды. Картлар аны ул чакта бу яңалыклар өчен ата-баба йоласын бетерәсең, элекке сабаннарны ташлыйсың дип рәнҗеп тиргәп бетерделәр. Ансыз да Алланың каһәре ява, яңгырлар юк, елдан-ел ачлык, диделәр. Кытлыкны шул яңа машиналардан күреп, кире кудырырга да маташтылар. Ләкин тиз өйрәнделәр. Элекке 4 атлык агач сабаннар ширәм ачканда 6 ат җигә торган төрәннәр урынына 2 ат уйнатып йөрткән җиңел тибер сабанга мужиклар үзләре дә тиз күнектеләр. Шибай карт бу эшләре белән үзенең койрыгын бераз бәйләп киткән икән. Земстводан бу сабаннар, машиналар өчен 80 сум бурыч түләргә кәгазь төште. Вакытында түләнмәсә, тагы малны язарга дип кот очырдылар.
Тагы шул үзара бүленергә тиешле атларга, сыерларга барып терәлә. Тагы өлеш кими. Кызлар моңа шәрелдәп бәйләнделәр. Сабаннарның безгә кирәге юк. Алып китә бирсеннәр. Уртак өлештән бу бурычны түләргә без гомердә дә риза түгелбез диештеләр. Талаш, үпкәләш тагы кызды. Алтынбай үзенең сеңелләре өстенә акырып килде. Ул кирәкми, бу кирәкми, нәрсә генә кирәк. Ул сабаннарның миңа да поты бер тиен. Менә дигән яңасы 14 сум. Барам да киләсе көзгә түләргә алам. Сезгә менә аяклы малны санап тоттыр да тәртә янына бәйләп җибәр. Ай-һай, акылыгыз алтын икән дип, Хәерниса белән Миңнисаның авызын капларга, бу сабаннарның түләвен уртак мирастан түләтергә өндәде. Аның иң курыккан нәрсәсе дә шул аяклы малны таратып бетерүгә бәйләнгән иде. Ахыр җиңеп чыкты. Земство бурычларын түләүдә ирләр ягы өстенлек алды. Алтынбай булай куйды. Ашлыкның хакы юк. Әле дә 100 пот бодайдан кылак кактык инде. 2 сыерны сатмый булмас диде. Кайсылар икәнен атап әйтте. Ак тукал белән симез кара кысырны чыгарсак капларлар диде. Бу сүз Хәернисаның йөрәгенә бәрелде. Ул бар күңеле белән шул куе сөтле, зур ак тукалга багланган иде. Агасының сүзенә чәнчелеп, урыныннан уктырды. Нечкә шәрелдек тавыш белән ашыгып кайта зәһәрләнде. Иштең арыш чумарын. Йортның иң яхшы нәсел сыерын базарга чыгаралар димени дип кызып шәрелдәп китте. Сабира да аны яклады. Булмас. Тукалны бирмәм диде. Алтынбай энәләрен сыерларга да, хатыннарга да каршы аякландыра алды. Көрәш ачык билгеләнде. Ул сыерларны кызгансак, алайса базарга актык атларны чыгарырбыз. Шулаймы, Закир, дип энесенең күзенә карады. Хатыннарга сыер ничаклы якын булса, ир крестьянга ат 1000 тапкыр якынрак, кадерлерәк иде. Закирның күзе томаланып китте. Миенә кан йөгерде. Үзен белми сикереп торып, йодрык белән сәке читенә сукты. Хәзер кыйнап ыргытырга әзер торган төс белән апасы Хәернисага йотылды. Син нәрсә? Закир атсыз калсын дисеңме? Мине бәләкәй арба тартып йөри торган хәерче дип беләсеңме? Әйт, мине җәяүле хәерче итмәк буласыңмы? Ирләр белән хатыннар, атлар белән сыерлар арасында озак барган бу ызгышның, көрәшнең азагы атларның җиңүе белән бетте. Земство бурычларын каплар өчен йортның иске нәселле ак тукал белән кысыр калган симез караны мөгезләреннән бәйләп базарга чыгардылар. Хәерниса белән Миңниса өчен дә тукалны төп йортта калдырып, үзе савып рәхәтләнергә өметләнгән ана карчык Сабира өчен дә бу сыерның йорттан чыгып китүләре һич нәрсәгә чагыштырмаслык зур кайгы, зур ятимлек булып төште. Өчесенең дә күзләре яшьләнде. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Егерме 29-нчы бүлек. Бу талашларның кызу көннәреннән берсендә Шимбә иртә белән Шиба йортының урам як көнчыгыш почмагына иске өй бүрәнәләре, идәннәре, түшәмнәре төялгән 4 арба килеп туктады. Алтынбай егетләрчә җиңеллек белән кереште. Арбаларны китерешкән мужиклар аңа ярдәм итештеләр. Урам як читәнне алып ыргыттылар. Бик аз гына нигез ясадылар да, уңган кул белән кечкенә 4 почмак өйне күтәрделәр. Күргән күреп калды, күрмәгән юк. Кичкә көтүләр кайтыр вакытка инде бу кечкенә өйнең кыегы утыртылды. Нечкә генә булса да, салам белән дә ябылды. Ишеге, тәрәзәсе һәммәсе урынына куелды.
Түбәныш Вәли дигән бер фәкыйрь күп еллар инде Уралда эшләйде. Монда өйе бикле тора иде. Ул быел кайткан да бөтенләй күчеп китәргә булганга, юк хакына өен Алтынбайга сатып киткән. Шибайның көн чыгыш почмагына килеп утырган менә шул иде. Мондый бер башсызлыкны күрүгә Сабираның мие әйләнде. Алтынбай аңа үги тия. Алар гомер буе эт белән мәче кебек әрләшеп яшәделәр. 35 ел буенча бер-беренә әйтмәгән начар, пычрак, оятсыз сүзләр бик аз калды. Әмма ул оятсызның бүгенге эше инде Сабираның башыннан аша китте. Әле атасының кабер туфрагы суынып җитмәгән, әле үзара мал бүлешү турында бер сүз дә юк. Ул оятсыз әллә кайдан тавык китәге кебек өйләр таба. Әллә кемнәр белән монда китерә дә сала. Анайдан сорау юк, энеләре белән киңәшү юк. Бу нинди эш? Сабира менә шулай җенләнеп, иң элек муллага йөгерде. Яулык чите белән авызының ярты ягын гына каплады да, хәзрәткәем, ни эшлим, мине талыйлар дип елап каргап тиргәнде. Бер ярдәм сорады. Аллаяр мулла куркак адәм иде. Мәхәлләсендә Шибай урынына калачак Алтынбай белән карулашырга бер дә теләмәде. Алай-болай тартты, кат-кат тамак кырды да бутабрак әйтте. Бу инде диде, ягъни мәсәлән, дөнья эше. Имамнарга мондый эшләргә катышырга мөфти хәзрәттән әмер юк диде. Елап килгән карчык үзен талаган үгигә каршы бер нәрсә дә таба алмады. Ләкин Сабира җиңелмәде. Елап әрнеп старостага йөгерде. Аны абзарда атка бутау әзерләп йөргән җирендә тотты. Шул ук сүз белән башлады. Ни эшлим, мине талыйлар, көпә-көндез талыйлар дип елап каргап тиргәнде. Аңардан да булышлык көтте. Староста бу эшне алдан белә иде. Башы әйләнгән усал карчыкны бераз тынычландырырга теләде. Шибай тирәсендәге ызгышлардан җаны өшегәнгә, буларны килешү ягына сөрде. Сабира түти диде. Юкка йөрисең булай. Үз улың бит, үги булса да үз улың бит. Үзара гына килешеп бетерү кирәк иде диде. Ләкин ана моңа якын килмәде. Каты телләнде. Син дә аны яклыйсың. Сез ирләр барыгыз да бер-берегезне яклашасыз дип рәнҗеп, старостаны үз йортына, яңа салынган кечкенә тавык китәгенә өстерәде. Аның белән тагын күршедән 2 аксакал картны да алып килде. Исәбе шул старосталар картлар алдында ук хәерче тавык китәген үз туфрагыннан алдырып, кире арбаларга төятеп җибәрү иде. Юл буенча карганып, мин өйдә юк чакта эшләп өлгергән, аңа шайтаннар булышадыр дип рәнҗи барды. Булар килгәндә, Алтынбай үзенең күчереп утырткан кечкенә өенең ишек тупсасына актык кадагын кагып тора иде. Чүкечен ташламый, түбәнчелек белән каршы барып сәлам алды. Ана карчыкны көтмичә, үзе үк җәберсенгән, рәнҗетелгән тавыш белән сүз ачты. Менә диде. Ил картлары ни әйтсә, мин шуңа ризамын. Әгәр бу җирдә элек 8 сажинлык тыкрык юк иде дисәгез, өемне җимрәм дә башка урынга, авыл читенә күчереп салам. Әйтегез, картлар, монда элек тыкрык бар идеме, юк идеме? Крестьян менә шул яктан китереп бәрде. Сабира карчык бөтенләй шашып калды. Ләкин староста да, 2 аксакал да моны яхшы беләләр. Элек монда тыкрык иде. Кантун чагында Шибай ул тыкрыкны бикләтте дә 8 сажинны үзенә кушып, йортын киңәйтте. Авыл артындагы үзән елгага төшәр өчен бераз арырактан 2нче тыкрык ачтырды. Тыкрыклар җәмәгать туфрагы саналалар. Буларга берәүнең дә иялеге булмый. Шулай булгач, Алтынбай үзенең атасыннан мирас калган җиргә түгел, җәмәгать туфрагына өй салган булып чыга. Бу 8 сажинга кызларның да, улларның да, ана карчык Сабираның да хакы керми. Бу инде җир белән мие әйләнеп беткән һәрбер крестьянга үзенең аягындагы чабатасы кебек билгеле нәрсә. Сүз бу якка таба борылгач, Алтынбай канатланып китте. Яшем 50гә бара. Атайның дөньясын менә шул җилкәмдә күтәреп килдем. 4 ел патшага солдат булдым. Ил белән бергә ясагын түләп киләбез. Сез картлар инде миннән 8 сажинлык тыкрыкны да күпсенәсезме? Алайса миңа башка җирдән урын бирегез. Мин килмешәк түгел. Мине авылдан да куа алмассыз, диде.
Ике аксакалның юашрагы кул селекте, кипкән гырылдык тавыш белән. Җә, нәрсә урын тагы? Китереп салгансың. Шул тыкрыкта утыра бир. Элешеңә чыккан көмешең бик әйбәт диде дә, китү ягын карый башлады. Карчык елап җибәрде. Картлар белән староста китеп кенә өлгергән иде. Өсте башы бөтенләй ап-пак онланып, Закир зур йөк белән кайтып төште. Ул бик яр белән Кара юрга арасында үзән елгага салынган су тегермәненә кичә үк 25 пот арыш алып киткән иде. Бер җирдән буа ерылды. Ташлар эшләми торды. Шуның белән болай озакка кичегеп калды. Ул капкага килеп җитү белән аптырап, бу ни эш, монда нинди тавык көтәге китереп утыртканнар тагы дип гаҗәпләнеп карады. Аңа каршы Алтынбай килеп чыкты. Түбәнчелекле, хәйләле тавыш белән инесенә әйтте. Менә, Закир туган, хәерле булсын дип әйт. Төп йорт төпкелләргә кала диләр. Безгә инде менә шундый тавык көтәге дә ярар диде. Кемнән ни хакка алуын сөйләп бирде. Закир эшнең кая таба барганын сизеп җитмәде. Сүз уңайыннан әйтеп куйды. Алайса, төп йорттан синең өлешең шуның белән бетә инде диде. Йөзенә тынычлык чыкты. Алтынбайга әйтерсең инә белән чәнчтеләр. Ул баскан җирендә сикереп куйды. Мәсхәрә катыш ачу белән инесенә карады. Ничек бетә? Кызык икән. 8 сажен җәмәгать тыкрыгын алу белән мине ничек атай мирасыннан мәхрүм калдырмак буласың, ә? Мондый закон бармы? Шәригать бармы? Мин һәммәсен актарырмын. Мин ясак түләмәдемме? Мин солдат булмадыммы? Шулай бер-бер артлы тупырдатып, тезеп, Закир өстенә килде. Менә кызык, син булсаң бүтәннәр булмаганмыни? Фәсхи абзый ничә ел йөрде? Келәт алдында онлы йөкне бушата-бушата ике туган каты әрләштеләр. Актык чиләкне өсәккә кертеп аударганда, Закир кисеп әйтте. Мин башкасын белмим. Айрылып чыктың, элешең бетте. Калганы бар да безнеке диде. Алтынбайның күзләре маңгайына менде. Энесе өстенә әтәчләнеп омтылды, ләкин моның кыйнап ташлауыннан шүрләде дә урамга чыгып йөгерде. Закир атын туарып, эшен бетергәнче, Алтынбай чалмасы чапаны белән Аллаяр мулланы мирас бүләргә дип җилтерәтеп алып килде. Йортта киленнәр, агай-энеләр арасында гаҗәп бер шау-шу күтәрелде. Сабира карчык мине талыйлар дип башын югалтты. Һәммәсе урам як өйгә керделәр. Гөлбану белән уртанчы килен Юаш Ситтигадан башка хатыннар да шул мал бүлгән җиргә йөгерделәр. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Утызынчы бүлек. Мулла үзенең Фәраиз китабы кара каләм, кәгазьләре белән коралланып килгән иде. Алтынбай бик түбәнчелек белән сүз башлады. Хәзрәт диде. Менә сезнең каршыгызга хөкемгә утырабыз инде. Ага-эне талашып хур булдык бит. Шәригать ни әйтә, баш өсте, шуңа ризабыз диде. Аллаяр мулла әзерләнгән чәйне эчеп, майлы кыймакны ашый-ашый, акрын гына сүзгә тотынды. Элек эшнең ничек икәнен аңлатырга тырышты. Тәкъсим тәрикә вакытында диде, әүвәлән тәшхис, тәкъфин мәсарифләре үтәлер дип әйткән шәригать диде. Аннан соң диде, мәетнең карызлары, ягъни мәсәлән, үзе сәламәт чагында алып та үтәлмәгән бурычлары әдә кылыныр дип әйткән диде. Вә сәлисән диде, мәетнең гакылы сәлим, ирадәсе камил вакытында әйткән васиятләре әдә кылыныр дип әйткән диде. Вә рәбиган диде, мәетнең варислары бәйнендә мәбәкыяны тәкъсимгә шурук иделер дип әйткән китап диде.
Бу сүзләрдән һичкем һич нәрсә аңламады. Мәхрүм калмас өчен куна-төне анасыннан китми яткан Хәйрниса бөтенләй каушап китте. Мулланың сүзләрендә үлекнең кияүдәге кызларына күпме тию турында бер сүз дә булмагач, шулдыр, Алтынбай абзый бу хәзрәтне майлап керткәндер дип куркынды. Чаршау артыннан чыкмыйча, кыза төшеп, нечкә шәрелдек тавыш белән кычкырып җибәрде. Хәзрәт, бу ни эш? Кияүдәге кызларга бер әйбер дә тимимени шулай диде. Алла ярмулла бу сорауга колак салмады. Бер төрле үлек тавыш белән үз сүзен суза бирде. Имди әгәр, ягъни мәсәлән, мәрхүм вә мөтәваффа Шиһабетдин бине Тәҗетдин Тәмшигуловның варисларына килсәк, ягъни мәсәлән, бу илә булыр. Әүвәлән ибеннәр, булар сәләсә булыр, ягъни 3. Дәхи зәүҗә, бу вахидә, аннан бәнатлар, ягъни мәсәлән кызлар, булар иснәтәйни булыр. Бәс мәрхүм вә мөтәваффа Шиһабетдин бине Тәҗетдин бине Тәмшигуловның тәкъсим тәрикәсендә тәкъфин, тәшхиздән, әдәи карыс вә әдәи васиятен тәшхиздән, әдәи карыс вә әдәи васиятен мәбәкияны тәкъсим итәчәк булсак. Җәмгысе 3 ибн, ягъни ул, 2 бинт, ягъни мәсәлән кыз, 1 зәүҗә мираска иштирак кылгайлар. Алтынбай бу соңгы сүзләрдән калтыранып китте. Ни мәгънәдә икәнен төшенмәде. Бу юнсез акбаш мулла атай малыннан тагын берәр нәрсәгә өлеш алмакчы түгел микән дип кыты очты. Еларга да, сугышырга да әзер торган тавыш белән сорады. Хәзрәт диде. Ул җәүҗә дигәнең нәрсә тагын? Безгә мал булай да аз бит диде. Мулла аз гына да борчылмыйча, шул элекке үлек тынык сүзләр белән җавап бирде. Җәүҗә түгел, зәүҗә дим, зәүҗә дим. Мәетнең, ягъни мәсәлән, үлекнең хатыны дигән сүз була. Менә синең үги анаң Сабира була диде. Крестьянның җилкәсеннән авыр тау төште. Кеше куркытасың, хәзрәт, башта ук шулай үзебезчә генә әйтсәң ни буласың дип, маңгайыннан салкын тирен сөртеп алды. Тагы гаҗәп бирелеп, мулланың сүзләренә йотылды. Аллаяр тагы башлады. Әүлад булгач, зәүҗәгә сөмен, ягъни мәсәлән 8дән 1 тия диде. Алтынбай хәзер генә әйтелгән сүзне онытты. Бу җәүҗә дигәнең кем була әле дип кабатлады. Мулла әйтеп бирде. Аннан икенчеләргә күчте. Ибеннәр гасабә булалар. Ягъни мәсәлән, зәүҗә белән бәнатлардан күпме мал калса, шуны үзара тигезләп бүлешәләр дип бетерде. Алтынбай урыныннан ук сикерде. Кечкенә соры күзләрендә канлы ут ялтырады. Ничек алай ул, хәзрәт? Кызлар минем җилкәмне кимереп үсте. Аларга туй итәбез дип, минем җилкәләрем шиләнде. Син нәрсә? Әллә мужикка мал бит сыйпау белән килә дип беләсеңме? Мин маңгай тирем белән 40 ел көн-төн эшләдем. Хатыным 18 ел баш күтәреп якты көнгә карый алганы юк. Көн эш, төн эш. 10 яшьлек кызым Фагыйлә бар. Инде ул да менә 3нче ел утаудан, урактан калганы юк. Бузауга ул йөгерә. Яз көне сазда каз бәпкәләрен ул карый. Буларны исәпкә тыкмыйсыңмы ни? Улым Миңлегалим 12гә җитте. Зурлар белән бер уңайдан пишән җыя, урак ура, тырма тырмата. Ат караган ат белән кунарга йөргән ул. Буларны кая ташлыйсың? Имеш әле кичә генә хатынын китереп эшкә кушкан Закирга да бер, Алтынбайга да бер. Минем хатыным, балаларым кем өчен маңгай тирләрен түктеләр. Бу гаделлекме? Юк, мин риза түгел. Мужикның хәзер сугышып үләргә әзер торган ачулы тавышы белән әйтелгән бу сүзләре мулланы куркыттылар. Ул берничә аят хәдис укыды, Фәрайздан гарәпчә җөмләләр китерде. Бу диде, күфер була. Син Аллаһ Тәгаләнең әмеренә итәгать кылырга теләмисең. Китап аны мәгъсияте күбра дип әйтә. Шәригатьнең әмере менә шул. Әгәр инде шәригать кушканга, ягъни мәсәлән, риза булмасаң, нәгүзе билләһи урыс каршына законга барырсың диде. Крестьянның сакаллары дерелдәде. Биленнән кысып бәйләгән чикмәне үзен кыскан кебек булды. Буларны салып ташлап, камзулдан калды.
яман өметсез, ачулы гайрәт белән мулланың каршына, борын алдына килеп әллә кемгә кулын бутап: «Ходай үзе сакласын, хәзрәт, инде кафир каршына бармасак иде», диде. «Шулай да нишлисең соң? Син җәбер итсәң, урыска, кафиргә закон алдына да барырга туры килер шул, хәзрәт», диде. Үзе кисеп өстәде: «Урыска түгел, иблиснең үзенә дә барырмын. Иллә мәгәр маңгай тирем белән тапкан бер тиенемне дә кешегә калдырмам дигәч калдырмам», дип, сәке читенә зур кызыл йодрыгы белән каты китереп сукты. Аның булай гайрәтләнүе Фәсхине аякка бастырды. Бу аңгыра крестьян мулланың сүзләрен бер дә юньләп тыңламады. Тыңласа да аңламады. Ара-тирә калгып йокыга китеп, борын тишекләрен сызгыртып утырды. «Бүләрләр әле, минем өлешкә кем тисен, язганын алырмын» дигән бер тыныч, ялкау уй аның миен каплап тотты. Ләкин мулланың сүзләреннән юнь чыкмагач, ул күзен ачты. Алтынбайның гайрәте белән кинәт кабынды. Абзасы буларның һәммәсенең өлешен үзенә алмакчы бугай. «Бу кымсыз мине утыртты бугай» дигән куркыныч аның канын кайнатып җибәрде. Кинәт: «Син нәрсә, анаңны?» дип иң начар сүзләр белән сүгенде дә көтелмәгән борылыш ясады. Өстендәге чикмәнен, башындагы ак киез эшләпәсен ыргытты, җиңнәрен сызганды. Шунда сәке аягы янында яткан зур үткен балтаны алды да: «Син анаңны кымсыз, гомер буе минем җилкәмә атланып йөрдең. Инде атай үлгәч, минем актык өлешне тартып алырга әйтәсеңмени?» дип, барлык җыелган халык алдында агасы Алтынбайның бугазын кисәргә омтылып ташланды. Аны Хәйрниса белән Закир, Сабира белән Миңниса аягына, кулына асылынып, көч-хәл белән тоеп калдылар. Күзен кан басты. Каты тормыштан сөягенә ябышып каткан саргылт карасу йөзенә ерткыч төсе чыкты. Өстендәге кирле күлмәгенең җиңнәре, аркалары ертылып, кирле тәне бәреп калды. Ямсыз сүгенде дә, зур кара кызгыл, каты кул йодрыгы белән ишек яңагына суга-суга, яман ерткыч тавыш белән Алтынбайга акырды: «Караны, бер бөртек саламымны артык алсаң да, агай димәм, көпә-көндез өеңә басып керермен. Хатын бала чагаң алдында балта белән суярмын, бел», диде. Үзе кызып, дулап, чыдаша алмый, зур гәүдәсе белән ава-түнә чыгып китте. Мулланың куркудан каны качты. Башын исән алып китүдән өмет өзде. Калтырап китабын, кәгазь карасын, каләмен букчасына кире тыкты да, берәү белән дә исәнләшмичә тиз-тиз чыгып тайды. Монда өйнең астын өскә күтәреп, ага белән эне, ана белән ул, ир белән хатын талаш, ызгыш уты эчендә калдылар. Мулладан тартынып тышта торган Гөлбану белән юаш килен Сиддыйка да шул тавышка кереп кушылдылар. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Утыз беренче бүлек. Уртанчы улы Фәсхи кул сугышында көчле булса да, исап-хисап ягында бик сай иде. Талашып чыкты да, старостага барып үзенә урын сорады. Авыл читендә фәкыйрьләр, атадан куылган, айрылган яшьләр арасында бирделәр. Шунда хәзергә ярар дип читән алачык үрде. Күршенең атын арбасын алды да, берәү белән дә киңәшмичә, Шибай карт йортыннан зур амбар белән нечкә бүрәнәле сарык абзарын сүтеп ташыды. Бер буй читәнне кайрып алды да, өстерәп китереп, алачыгы янына казыклар кагып, терәп утыртты.
Ындырдагы 4 кибәннең иң зурысын шунда яңа урынга илтеп өйде. Аның төп исәбе калган 3 атның берсен эләктереп калу иде. Нукта алып, абзарга шул исәп белән кергәндә, Алтынбай аның якасыннан тотып туктатты. Пычакка пычак килеп, икесе йорт уртасында күршеләр күз алдында сугыштылар. Алтынбай яланбаш, йыртылган күлмәкләре, муенга асып бәйләнгән кулы, канап шешенгән бите белән урамга чыгып акырды. Каравыл! Малымны талыйлар, үземне суялар. Тагы халык җыелды. Ярлы крестьян битендәге канын ныграк таратты. Асылган кулын бөтенләй сынган, менә хәзер өзелеп төшәргә тора кебек салындырып, күлмәк йыртыкларын җилләндереп, җәмәгать алдына чыкты. Менә картлар, сез ни әйтсәгез, мин шуңа риза булырмын, диде, санап китте. Хатын артыннан кара бия килдеме? Килде. Ул бия ата йортына 10 ел хезмәт иттеме? Итте. Аннан 2 кылын асрады. Берсе хәзерге кыла бия, берсе кара айгыр. Менә бу минем хатынның малларымы түгелме? Картлар, нигә мине булай көпә-көндез талатасыз? Фәсхи моңа аптырап катты. Башында кайнаган ачулар эченнән бер кирәкле уй килеп чыгалды. Алаймы? Минем хатын артыннан килгән тай нәрсә? Аны атайдан калган бурычны түләргә сатып җибәрүче син түгелме? Күк бызау кайда? Күк бызау күк үгез булды. Йыллаган үгезгә шәп хак дип мактап, базарга син чыгармадыңмы? Безнекен атай бурычларын түләргә саттырып бетердең. Үзеңнекләрен бу минем хатынныкы дип абзарга биклисең. Муенның астыңа килгере, диде дә агасының бугазыннан алды. Сугышырга бирмәделәр. Ләкин талаш зурга китте. Бер яктан Сабира, бер яктан Алтынбай мине талыйлар дип кычкырындылар. Ләкин җәмәгать тә түзә алмады. Хатын артыннан килгән малларны Алтынбай үзенеке дип айырып алса, Фәсхинең хатын артыннан килгән ат белән үгезне нигә уртак бер бурычны түләргә сатканнар? Моны хәзер ничек ризаландырырга? Һичкем җавап тапмады. Кызлар бу сугышта арып эт булдылар. Ни эләксә шуңа күнделәр. Хәйрниса үзенең җигеп килгән арбасына 14 пот кара бодай салды. Тәртә янына бер пешкән үгез бәйләде. Әткәйнең төсе булыр дигәләп, Шибайның иске толыбын алды да, күңеле тулмыйча карганып, рәнҗеп, әрнеп кайтып китте. Зур кыз Миңнисаның өлеше дә шуннан артмады. Ул үзен тагы да җәберсенгәнрәк тойды. Моның өчен икесе дә ирләреннән кыйналып, тиргәлеп беттеләр. Кияүләр ел буенча үпкәләп, безне көпә-көндез таладылар дип, бу авылдан үткәндә дә Шибай йортына керми йөрделәр. Бу уңай белән ил арасында әллә ничаклы сүзләр, гайбәтләр таралды. Алтынбай гаҗәп бер кызулык белән эшкә тотынды. Бер көн кичектерми, кар яуганчы, яңа хуҗалыгын аякка бастыру эшенә кереште. Көнен-төнен аермыйча бил бәйләп, җиң сызганып эшләде. Бу тавык көтәген ул бик арзан булганга гына, барыбер хакын чыгарыр дип кенә, тик Шибай урынының бер ягын эләктереп калу өчен генә алган. Шуның өчен генә күчереп утырткан иде. Үзара сугыш тукталуга, ул энеләре белән килешү, кирәк-яракны үзара алмашу исәбенә төште. Моның өчен Фәсхигә, Закирга нәрсә бирергә, усал карчыкны ничек йомшартырга дип күп уйлады. Картның 2 өе дә урынында иде. Буларның берсе Сабирага, берсе Закирга сымаграк каралган иде. Алтынбай урам яктагысына күз тотты. Шуны күчерсәм, Шибай булам дип уйлады. Закирга тигән ат 2 яшь ярымлык кичкенә бия генә иде. Моның белән бер дә юньле хуҗалык кырырга җай юк иде. Алтынбай менә шуңар уйнарга чамалады. Иң ерак кылны тартып карау өчен, келәт алдында тары төеп торган яшь килен Гөлбануга барды да, үтешли генә әйтеп салды. Читкә китмәсен, атай төсе дип әйтәм. 2 өй нәрсәгә? Кыла бияне алсын, 3 өйне миңа бирсен. Урыным тарырак, әгәр минем тыкрык өстенә атайдан калган туфракның 1-2 сажинын кушса, камыты арбасы белән үк бүләк итәм дип сөйләнде дә, хатынның каршы телләнмичә җөпләп тыңлаганын күргәч,
Жиңгәңнең самавыры да кайнаган бугай. Йомыркада пешерәм дип калган иде. Әйрәндә язып маташты. Яңа ак май да бардыр. Закирга әйт, миңа хәзер чәйгә керсен ярыймы дип өстәде. Бу талашлардан яшь киленнең башы бик авыртып беткән иде. Үзләренең хәерче кебек бер тай белән торып калуларына да җаны бик әрни иде. Өйе биек, өйрәсе сыйык дигән кебек, зур 2 өйле ярлы булганчы, ичмасам, рәхәтләнеп җигәргә ат булыр, иген эшенә ярар. Менә шундый уйлар белән Гөлбану өйгә керде. Закир элекке атлардан калган зур камытны үзенең хәерче ябык таена каратып, кичерәйтеп утыра иде. Хатын куркыбрак әйтте. Тегеләр килешергә маташалар бугай. Алтынбай абзый сине чәйгә чакырган була, самавырым кайнаган ди. Май да бар, йомырка да бар ди. Закир начар сүз әйтте. Майын эткә ашатсын дип сүгенде. Гөлбану туктамады. Менә ди, җәмәгать бала чагам зур, өем тавык көтәге кебек кенә ди. Ул да иске ди. Мин ди Закирга камыты арбасы белән кыла бияне кулымнан яздырып бирер идем ди. Әгәр менә ди, шул урам яктагы иске өйне бирсә ди. Ир тагын тиргәнде. Ярар инде, әле дә җитәрлек талады. Туйса туярлык булды диде дә, очлы имән шырпы белән биятнең җилкәгә килә торган нечкә башыннан чәнчеп, җеп үткәрде. Шулай азапланганда, Алтынбай үзе үк килеп керде. Бик туганча, хәйләле тавыш белән сүз ачты. Менә ничек хәзерге заман. Агасы ашарга чакырганда да килмиләр бит. Аш ылымы Закир, син ылымы диде. Көчләп тарткалап, энесен үз өенә, кайнаган самавырга, май йомырка белән сыйларга алып китте. Яңа кечкенә өй эчендә бик тәмләп сыйлады. Гаҗәп туганлык, якынлык күрсәтте. Чәй белән бергә өйне атка алмашу турында сүз кызды. Алтынбай туктамый димләште. Ахыр шулай килештеләр. Закир Алтынбайдан җигүле арбасы белән кыла бияне ала, аның бәрабәренә агасына урам як өйне бирә. 3-4 сажин туфрак өсти. Бер якка Шибайдан калган зур өй ничаклы кирәксә, икенче якка хәзердән җимертеп җигәрлек таза, симез, зур, көчле, эшчән кыла бия аннан да бигрәк кирәгрәк иде. Тик берничә сажин туфрак турында яңадан сүз булды. Өлкән абзый бу сүзне азрак төзәтте. Инде туган диде, 4-5 сажин булыр, үлчәп тормабыз. Менә синең капканың миңа таба караган баганасы төбеннән кисеп алам мин диде. Закир карышмады, шуңа күнде. Шуңа килешеп, Сабира карчыкка бардылар. Ул иң элек Закирны миңа киңәшми эшлисең дип шелтәләде. Өйне биреп, ат алырга каршы тормады. Ләкин эчке як өйне алмашырга кирәк иде. Урам ягында атаң гомер итте. Шунда вафат булды. Аның төсе итеп саклауны уйламагансың дип ырышты. Алтынбай бу сүзгә бик рәнҗегән сыман бәйләнде. Нәрсән кәй син мин алай читкә кагасың? Атай төсе итеп сакларга инде Закираны чит урыска сатып җибәрми бит. Үз улыңа китә. Үз күз алдыңда тора. Рәхим ит, хәзер үк безгә чәйгә диде. Ире үлгәннән бирле Сабираның күңеле авыр, басынкы иде. Җылы сүзгә бик тиз эреп китә алмады. Әрнеп, бераз каргап, балалар өчен күп хәсрәт күргән ана йөрәге белән рәнҗеп әйтте. Йылан син, Алтынбай, кара йылан син, йомшак әйтеп, катыга яткырырга өйрәндең. Атаңнан калган бар малны, энеләреңнең, сеңелләреңнең авызларыннан талап алдың. Инде чәйгә чакырасың, оятсыз син диде. Моңа Алтынбайның азгына да исе китмәде. Анасы сүзенә карап, кире чигенергә башламасын, тимерне кызуында сугып калырга кирәк дип, кулына читәннән нукта алды да Закирга карады. Әйдә туган, хәерле сәгатьтә атны бирим мин сиңа дип, абзарга таба китте. Закир аңа иярде. Икәүләп салам түбәле зур читән абзарга бардылар. Анда кылабия зур улакта бутау ашы иде. Аяк тавышына колакларын тыргызды. Хуҗаларына карап акрын гына кешнәде дә, көрпә сибелгән сулы арыш башакларын зур авызы белән умырып алып, тагын чәйни башлады. Алтынбай нуктаны биягә кидерде. Аның ялын, койрыгын, маңгай чәчен, апараланган авыз борынын сөеп, уң кулы белән сыйпады, гаҗәп бер кызгану күзе белән актык тапкыр карады да, итәге белән тезгененнән тотып, энесе Закирга бирде. Мә туган,
игілігін күр диде. Закирның шатлығы башыннан ашты. Йөзе, күзе көлде, атны маңгайыннан, сыртыннан иркәләп сыйпады, улакны бутагыч белән яңадан төзәтте дә, үзенең абзары төзәтелгәнче шунда торсын дип уйлап, яңадан бутауга бәйләде. Балта алып, үз өлешенә калган иске хәерче җимерек абзарны тизрәк төзәтмәк булып китте. Яңа атлы Закир шунда эшли калды. Алтынбай өенә кермичә тәрәзәдән хатыны Фәүзиягә кычкырды. Иртәгә өй күчерергә кечкенә өмә ясыйм. Бер тәкәне суярбыз, әзерлән диде. Үзе Закирдан алган өйнең бүрәнәләрен балта белән төрткәләп карады. Тәрәзә асларында нигездә берничәсен черегән тапты. Буларга яңадан имән бүрәнәләр куеп сипләргә кирәк булыр диде. Шуннан туры балтачы Кәбир остага китте. Аның белән килешкәч, базар Хайбулласы дигән мужикка барып, иреле-ваклы 8 бүрәнә сатулашып алды. Шул уңайдан әле яңа айрылып чыгып, авыл читендә читән алачыкта яшәгән энесе Фәсхигә керде. Бу балта тотып, үзенең буш йортын киртә белән әйләндереп маташа иде. Агасын күргәч, көләргә дә, ачуланырга да белмичә. Нәрсә син? Әллә мине монда килеп таларга итәсеңме дип каршы алды. Алтынбай ачуланмады. Яңа тормышка күчкән энесенең хәлен сорашты. Булышлык итәргә әзер торган тавыш белән. Юк, мин сине өйле итәргә уйлыйм. Бу алачыгыңда ничек кыш чыгарсың дип бармагы белән солам түбәле читәнгә күрсәтте. Без, диде, Закир белән алмаштык. Аның иске, черегән урам як өенә мин менә дигән кола биямне арбасы камыты белән бирәм диде. Фәсхи ышанмыйча карап торды. Тел төбе кая барганын да сизмәде. Алтынбайның тагы бер этлеге, берәр начар исәбе бардыр дип уйлады. Нәрсә сузасың, кирәгеңне әйт дип шәнчте. Алтынбай акрын атлап теге йорттан китереп җиргә аударылган, әле кырылмаган амбарның нечкә бүрәнәләренә карады. Булар нәрсәгә сиңа? Минем кечкенә өйне ал, амбарны кире күчерик диде. Фәсхи тиз аңламады. Эштән ишек аркылы тыңлап торган юаш килен Сыддыйка акрын тавыш белән кушылды. Алай без утылабыз иш, бу амбар зур бит диде. Аның үзенең кечкенә булса да агач өйгә чыгасы бик килә иде. Ирен шул якка димләде. Фәсхи чыгымчы ат кебек акрын чигенде. Тик агасы аңа күчерергә атлар миннән дигәч кенә алдындагы кара томан ачылды. Шуңа баглап әйтте. Башкорт урманында яз кискән утын бар бит. Шуның 2 өеме миңа булыр. Синең атлар белән китерербез дип кушты. Алтынбай моңа җиңел күнде. Шулай итеп, тагы бер-беренә багланып, берничә алмаш, берничә күчеш ясалды. Тәкә суеп, кечкенә өмә ясап, Алтынбай энесе Закирның урам як өен үзенә күчереп, сипләп, яңартып кирде. Урам буйга читән урнына текмә ясады. Киң тактадан капка эшләтте. Килешү буенча Закирның капка баганасы төбеннән кисеп алып, 2 уртага читән үреп җибәрде. Шибайның киң урыны 2гә ярылды. Зуррак ягы элекке абзарлары Фәсхидан кире кайткан амбарлар белән Алтынбайда калды. Үзенең кечкенә өен фәкыйрьләр урамына күчереп куйганның 2нче көнендә, урманга барырга атлар сырарга дип килгәч, Фәсхи мондагы үзгәрешләрдән бөтенләй шашып калды. Аптырап әле бер якка, әле 2нче якка карады. Монда Алтынбайда сипләп яңартылган такта түбәле өй урам буенда ялтырап утыра. Яңа текмә, такта капка, эчкәрәк барсаң, һәммәсе яңадан ябылып. Салкын кышка юнәйтелгән читтән абзарлар, салам түбәле бүрәнә амбарлар тезелеп торалар. Анда 2 ат, 1 тай, берничә сыер йөри. Тавык кыш кайнаша. Читән аша Закирга карасаң, сиртмәсе җимерелгән зур кые, түбәсе ябылмаган иске абзар, шуңа ялгышка бәйләнгән бичара ялгыз кыла бия ашарга сырап кешни. Капкага таба килсәң, урам якның ак өе алынгач, эчке өй үзенең капланмаган кыйыгы, әйләндерелмәгән ишеге белән маңгайы бите җимерелгән карт батыр кебек, кызганыч төстә урамнан үткән барганга карап тора. Фәсхинең күңелендә кызгану да уянды, ачуы да килде, агасына йырткычланып карады. Ай-ай, Закирны да аяктан йыккан икәнсең бит син дип сузып аптырап әйтте. Алтынбай кызу шелтә ташлады.
Ни юкны лыгырдыйсың? Шереп аварга җитешкән өенә авылда бер дигән кола биямне бирдем. Тагын ни кирәк? Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Утыз икенче бүлек. Кара Юргадагы Чокыр Хәбибнең улы бу бик ярдан тегермәнче Фәиз кызына өйләнгән иде. Кыз белән кияү кунакка килгәннәр. Кичә Шишмәдән көянтә белән кайтып барганда, шул Чокыр Хәбиб килене туктады да Кара Юрганның хәбәрләрен сөйләде. Фәтхи әбидән бик күп сәлам әйтте. Без ат җиккәндә генә белеп калды. Күчтәнәч җибәрергә өлгерә алмады ди. Гөлбануга шул әйтә. Әнкәң әйтә ди. Үзара талашып бүлешкәннәрен ишеттек. Хәерле булсын инде. Агай эне арасында була торган эш инде дип әйтә ди. Тагы шундый бик күп сүзләр сөйләгәч, ахырдан сер итеп кенә әйтте. Әнкәң әйтә ди. Чана юлы төшү белән кунак чырлары башланыр. Казларым бик күп, бик симерттем. Сугымга бер ат ашатып суярбыз дип әйтә ди. Кызым Гөлбануга әйт, безне карт белән карчыкны кунакка чакырырга уйламыйлармы? Алдан белдерсен. Әгәр алар безне быел чакырмаска уйласалар, мин үзем Гөлбану кызым белән Закир кияүне Чана юлы төшүгә кунакка алдырырмын дип әйтте ди. Көтелмәгән бу очрашу, бигрәк тә әнкәсенең шулай тиздән кунакка чакырырга әзерләнү хәбәре Гөлбануның йөрәген шатлык белән тутырды. Соңгы көннәрдә җанына тигән бу талашларны онытты. Үзенең бай киленнән бер атлы бичара фәкыйргә калу көенечләрен дә хәтереннән чыгарды. Кара Юргага кунакка баргач, әнкәсе аркылы атасына ялынмак булды. Безнең хәзер авыр чак. Кияүгезнең дә күңеле булыр, усал кайнананың да авызы тыгылыр. Син безгә әзрәк аякка басарга булышлык ит дип еларга исәпләп куйды. Шул шатлыклар белән һәммәсен тизрәк иренә сөйләргә уйлап, иләренә кайтып керде. Ишекне ачым дип тартса, аннан зур самавырны күтәргән Закир чыгып килә. Чак хатынының маңгайына бәреп җибәрмәде. Моны күргәч Гөлбану аптырап калды. Чиләкләрен шунда баскычка ук утыртып, иренә самавырга ташланды. Бу ни эш? Аны кая илтәсең дип Закирның җиңенә өлкән ак самавырның колагына тотынды. Бар көче белән алырга, кире кертергә тырышты. Елардай булып ялына башлады. Ир баскан җирендә туктап, хатынын кире этәрде, каты тупас ачу белән әйтте. Нигә ул чаклы исең китте? Нигә китмәсен? Әткәй нәрсә әйтер? Мин аны монда сатып ашарга дип алып килдемме? Закир кыза башлады. Син кем? Минем хатынмы түгелме? Гөлбану яшьле күзләре белән ялынып иренә карады. Ләкин самавыр колагын ычкындырмады. Хатының булса, әйберләрен сатып ашарга димени? Ирнең ачуы кабарганнан кабара барды. Анда синең ни эшең бар? Синең әйберең минем әйберем түгелмени? Гөлбану бөтенләй елап изелде. Тавышы кызганыч белән, өметсезлек белән тулды. Булса да сатма, сатма дигәч сатма дип кисте. Закир ачу катыш хурлану белән селтәнде, ләкин хатынының җилкәсенә төзәлгән кул ялгыш битенә эләкте. Сул яңагы, күз төбе кара янып, шишеп кабарды. Гөлбану хурлыгыннан кычкырып елап җибәрде. Ләкин самавырны һаман коткармады. Закир бераз сабырланды. Тиле, нигә елыйсың? Сатарга илтмим, кибетчегә 8 сумга салып кына торам. Ашлык саткач кире алырбыз. Хәзер менә ясак түләүне бик кысып теңкәгә тияләр. Фәсхи абзыйның да түшәк ястыгы белән самавырын язып киткәннәр диде. Хатынның кулын кайрып ташлады. Иске капчык белән каплады да самавырны алып чыгып китте. Гөлбану киянтә чиләген күтәреп өйгә керде. Үзен тота алмый, озак-озак әрнеп елады. Самавырын да кызганды.
Аннан да бигрәк иренең болай кыйнауына да хурланды. Аннан да бигрәк яңагының шешүенә, күз төпләренең кара януына әрнеде. Тиздән әткәләре кунакка чакырырлар. Бу күз белән ничек барырсың? Ничек әдәмгә күренерсең? Менә шуларны уйлап, аның гырләнүе тагын артты. Шул көндә үк йомыш белән кергән берничә хатын күреп чыкты. Алардан бөтен авылга гайбәт китте. Киленнәр кызганып, кайнаналар шелтәләп, начар торалар икән, көн-төн сугышалар икән дип сөйли башладылар. Кара юргага кунакка барганда да күз төбендәге ярасы бетмәгән иде. Исәнлек саулык сорашуга һәркем дус та, дошман да шуңа күстерәде. Бик харап бит, ни булды дип сорамый калмады. Гөлбану бер әкият уйлап чыгарды. Бик ярда да, кара юргада да сораганнарга да, сорамаганнарга да әйтте. Баскычларыбызга бик боз ката. Утын күтәреп менгәндә аягым тайды да егылып киттем. Күзләремнән утлар күренде, үләм дип торам дип сөйләде. Ләкин һич кайда һич кем моңа ышанмады. Һәммәсе эчтән бичара, бәхетсез булды күрәсең дип уйлады. Башкалар белән сөйләшкәндә моны яшермәделәр. Нурыйның бик ярга биргән кызы Гөлбану белән Закир хакында начар торалар икән, көн-төн сугышалар икән дигән гайбәт таралганнан тарала барды. Барын арттырдылар. Булмаганын, җитмәгәнен һәр сөйләүче үзенең хыялы белән, үзенең зәвкына карап, үзеннән тутырды. Мал бүле талашыннан бирле кияүләр үпкәләп йөриләр. Бик ярдан ничә тапкыр үттеләр, кермәделәр. Хәйрниса бик борчылды. Әнкәсе Сабирага кеше аркылы сер итеп әйттерде. Әзрәк җае килсә, ике генә кичкә булса да кунакка чакырсын иде дип ялынды. Шуның белән ара төзәлер дип өметләнде. Ана Сабира үзе дә моны бик кирәксенә иде. Үткән елда кызларын китерә алмады. Бу кышта чакырмаса әдәмнән оят бит. Башка чыгым әллә кая китми. Иң авыры ит иде. Гомер барынча һәр ел сыермы, атмы ашатып суеп гадәтләнгән карчыкның үзенә дә быел ничектер сугымсыз, итсез бөтенләй буш кебек, тормышта мәгънә юктыр кебек тоелды. Улы белән киңәшеп, язга Актык чана юлына таба кызларны кияүләре белән кунакка чакырырга уйлап куйды. Шул көнне үк абзарны Закирдан киртә салам белән бүлдерде. Ялгаш куйдырды да кызыл башмакны сугымга ашатырга айырып япты. Нурый карт бик саран булса да, ил йоласына буйсынып, кызына күп бирнә биргән, аның өстенә аяклы малдан 4 баш сарык, 1 башмак җибәрткән иде. Кайнана Гөлбану бу йортка килен булып төшкән көннән бик кадерсез кылынды. Аның бирнә ашъяулыкларыннан тегермәнгә йөрергә капчык ясатты. Яланга шуларны тотты. 5 кире киҗеле салфетларны табак савыт сөртеп йөртте. Кайда нинди кадерсез нәрсә кирәк булса, анда килен әйбере бирелде. Мал бүлгәндә кызларның ашлык тияп китәргә нәрсәләре җитмәгәч, яшереп, Гөлбануның киҗеле чаршавына салып бирделәр. Килен теш кысып буларга түзде. Туктале, һаман алай булмас. Менә җыеп алырмын, әйбәтләп селте белән юармын да, яңадан сандыкка тутырып куярмын дип өметләнде. Тик менә самавыр гына әрәм китте инде. Ашлык саткач кайтарып алам дигән булган иде. Ничә ай үтте инде, һаман юк. Кичә күрше килен сөйләп торды. Хәзер инде кибетчеләр аны кунак килгәндә куя башлаганнар ди. Үз әйберләре кебек тоталар имеш ди. Гөлбану бу хәлләргә әрнеп, кичкә каршы ашарга салыйм, ишереп ябыйм дип абзарга барса, үзенең кара юргадан китергән башмагын элек тапмый аптырады. Аннан акрынганын ишетеп эчкә караса, ялгызы айрылып, ялгашка бәйләнгәнен күрде. Күңеле сизенде, йөрәгенә курку керде. Малларына тиз-тиз ашарга салды. Кыйга эшәргә китереп, кире илтеп япты да, әрнеп өйгә керде. Анда кайнана иске оек ямап утыра иде. Закир җеп ишә иде. Араларында тыныч кына сүз бара иде. Гөлбану ишектән керә-керә үк сорады. Әнкәй, ул кызыл башмакны нигә айырып яптыгыз диде. Сабира ямауыннан башын күтәрмәде. Сукранган, шелтәле тавыш белән мыгырданып куйды. Нәрсә ул чаклы хәлең бетеп кергән? Әйтерсең үз балаңны суялар диде. Килен бөтенләй аңлап җитте. Бераз катырак әйтте. Балаң түгел дип, малда кызганыч бит. Язга каршы башмак суялар дими икән? Сабира ябык, газаплы җыерчыклар белән капланган карт битен күтәрде.
Эшкә баткан нурсыз күзләре белән килененә карады, зәһәрле тавыш белән әйтеп кайтарды. Алаймыни? Бүтән чакта Хәерниса апай дип, кәнтәйләнергә бик яратасың бит. Туеңда аның белән куш беләзекләр, йөзекләр дә алышкансың бит. Башмагыңны суеп кунакка чакырырга булгач, Хәерниса апаң онытылдымыни диде. Гөлбану тавышын тагын да күтәребрәк җаваплашырга уйлап авызын ачкан иде. Закир аңа кулындагы дилбегә белән кинәт селтәнде, ачу белән кычкырды. Син нәрсә, атлаган сайын әнкәй белән талашасың? Хатын елап җибәрде, ләкин сүзеннән туктамады. Нәрсә талашыйм? Бердә талашмыйм. Кижеле ашъяулыкларымны капчык итте, аңа түздем. Кижеле чаршавымны кызларына карабыдай салып җибәрде. Аңа бер сүз әйтмәдем. Менә самавырымны 1 айдан алам дидең, кыш үтте, һаман аласың. Инде кунак чакырырга дип, минем башмагымны суярга итәсез дип, бер артлы тезеп китте. Карчык кайнана урыныннан ук кузгалды, идәнгә төкереп җибәрде. Ятсыз нәрсә? Тапкан бер сүз. Имеш, минем ул әйберем, минем бу әйберем. Синең ирең кая? Аңардан үтеп сүз сөйләргә ничек оялмыйсың битсез? Сайыскан шул, затсыз сайыскан шул. Сайыскан үзенең сайысканлыгына кайтмый кая барсын диде дә, икенче якка әйләнеп утырды. Гөлбануның җанына тиде. Ул гомерендә беренче тапкыр кайнананың үзе кебек әчетелләшеп китте. Ахыр шуны әйтеп ычкындырды. Тапкан бер сүз. Имеш, сайыскан да сайыскан, сайыскан да сайыскан. Син үзең кимсең шул хәтле? Үзеңнең кәҗә солтан кызы икәнеңне онытма дип әйтеп ташлаганын сизми дә калды. Сабира кайнана өчен дөньяда иң начар, иң авыр сүз шул кәҗә иде. Чөнки бөтен тирә-якта ул кәҗә исеменә багланган Сабирага карата гаҗәп ямсыз, авыр бер гайбәт сөйлиләр иде. Яш чагында Сабира бу гайбәт сәбәбеннән үзен әллә ничә тапкыр Үзән елганың тегермән буасына ташлый язган иде. Йөрәгенең иң авыр җирендә бу гайбәт кара кан булып оешып ятты. Моны ишеткәндә йөрәге кузгала, мие каплана торган булды. Ләкин үз килененнән моны ишетү инде аны бөтенләй шаштырды. Агулы хәнҗәр чәнчелгән кебек йөрәген тотты да, уф, оятсыз кәнтәй дип, янындагы уклауны алып киленгә бәрде. Гөлбану иелде, ләкин котыла алмады. Анасы ягыннан Закир төште. Кечкенә соры күзләрен йырткычландырып, кулындагы дилбегәләре белән хатынга ыргылды. Кызып, үзен үзе онытып, эштән чыгарганчы кыйнады да, күлмәкчән көенчә ишектән типкәләп, тышка, суык карга этәреп җибәрде. Үзе шабылдатып ишекне япты. Киленнең башы әйләнде. Ни эшләрен ачык белеп җитмәстән, тик нечкә күлмәкчән тәннең үзен үзе суыктан саклап калырга теләүе буенча янәшә өйгә, Алтынбайларга йөгерде. Анда өлкән килен ялгыз гына икән. Бик кызганып каршы алды. Үзенчә иң якын күреп, иң юаныч сүзләр сөйләргә тырышты. Шулдыр шул, әрәмтел Сабира аждахадыр диде. Гөлбануның йыртылган күлмәкләрен, яулык астыннан тузгып чыккан чәчләрен, шешенгән битен карап, ни барын, нигә кыйналганын сөйләтте. Үзенең гомерлек газапчысы кебек ясап, Сабираны тиргәп китте. Булмас, киленкәем, түзә алмассың. Фәрештә булсаң да ул аждаха кулында түзә алмассың диде. Үзенең аңардан күргән газапларын тезде. Кайнатай исән чакта тагы бер хәл иде. Ул аны таяклый иде, шуннан бер йомшара иде. Хәзер инде ул чылбырдан котылган эткә әйләнде дип өстәде. Үзенең көндәше бичара Бәхрияне мышьяк ашатып үтерде ул киленкәем дип бетерде дә, яңадан санап-санап Гөлбануга акыл бирергә кереште. Иреңә әйт, мин сиңа урамнан килгән хатын түгел диген. Минем ил карты атам бар, ил карчыгы анам бар диген. Булай эт көненә түзәр хәлем юк, мине айыр, мин кайтам да китәм диген. Берүк әйберләреңнең берсен дә калдырма. Сөлгеләреңне дә ал, салфетларыңны да ал, чаршауларыңны да ал. Кибетчегә әйт, мин диген атамнан килгән самавырны синдә калдырыр хәлем юк, бир алып китәм диген. Бирмәсә муллага бар, старостыга бар, ил картларына бар. Елап әйт, менә диген мине көн-төн кыйнап куалар диген. Шишмәгән җирем калмады, сынмаган сөягем калмады. Шулай кыйныйлар. Ирем дә кыйный, кайнанам да кыйный диген. Үзләре диген минем әйберләремне бирмиләр диген.
Зур килен шулай үзе йөрәгеннән әрнеп, тәмләп тезеп утырганда ишек ачылды. Баягы дилбегәсен тоткан килеш Закир килеп керде. Ирен күргәч, Гөлбануның тәннәре чымырдап китте. Курыккан, елап хәсрәтләнеп изелгән йөзе, кыты очкан күзе белән аңа йотылып карады. Тагы кыйный башлый бугай дип, аның кулындагы дилбегәдән аерыла алмады. Хатын бүген иренең төсендә моңарчы булмаган бер нәрсә күрде. Ничектер менә Закирның гадәттә сарыкча ахмаграк күзләре бүген астыртын, тискәре дуңгыз ачуы белән карыйлар. Гөлбануны тагын катырак курку алды. Калтырана башлады. Ир тешен кысып, ачулы дуңгыз күзе белән батырып карап килде дә, хатынның күлмәкчән тәне өстеннән дилбегә белән сыер куалаган кебек уратып сукты. «Өстерәлеп йөрмә, бар өеңә кайт» дип акырды. Гөлбану сүзсез, тавышсыз каушап тагы ниләр генә булыр икән, илаһым хуҗам дигән бер курку белән өйдән чыгып китте. Закир шунда ук астыртын усал ачу белән җиңгәсенә карады. «Син нәрсә, әллә үзеңнең яшь килен чагыңны оныттыңмы?» диде. Фәүзия әрнеп, зәһәрләнеп җавап кайтарды. «Бер дә онытмадым. Синең аждаһа анаңны кабергә кергәч тә онытмам» диде. «Онытмасаң нигә кытыртасың?» «Кем кытырта? Бер дә кытыртмыйм. Син үзең юньсезсең. Без килен чакта кайнатай мәрхүм исән иде. Алланың рәхмәтендә булсын, үлем туфрагы җиңел булсын. Синең анаңны ул авызлыклый таяклый торды. Минем ирем дә синең кебек җибегән авыз түгел иде. Син нәрсә һаман миңа бәйләнәсең? Бәйләнми нишлим? Син элек җибегән идең, муенсыз идең. Хәзер муеның катты, әмма туры катмады. Анаң ягына кыйшайып, чалыш муен булып катты. Менә кем син? Бик беләсең килсә миннән ишет. Бер мин түгел, һәммә кеше шулай ди». Җиңгә белән кайны шулай байтак әрләштеләр. Закирның ачуы кабара бирде. Сүзне уртасында кисте. «Мин өйрәтим әле» дип, Гөлбану артыннан дилбегәсен тотып үз өенә йөгерде. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Утыз өченче бүлек. Бәйрәм ашы кара каршы диләр. Кибетче Хәйрулла үткән җәйне Гөлбануны затканда хатыны белән арчи булып килгәннәр иде. Быел кыш Нури белән Фәтхиягә туйга барырга итте. Кибетченең бердән-бер улы Насыйпка бик ярдан Бака Харис дигән крестьянның кызын ярәштеләр. Хәйрулла гадәтенчә шаярыбрак Нуридан үтенде. «Былтыр син мине кызыңа арчига җибәргән идең. Быел менә минем улымның туена бар. Карт кода булып түрнең башында утыр» диде. Бу көтелмәгән кодалык башка һич кемнән бигрәк Фәтхия әбине куандырды. Ул үзенең кызы Гөлбану аркылы бераз тамыр тартып карады. Бик ярга үзләрен сабирлардан кунакка чакыртырга чамалады. Баласының көн итүен үз күзе белән күреп, кодагыйның азрак күңелен йомшартып кайтырмын дип өметләнде. Ләкин яңа аерылып чыккан ел дип, карт кодагый моңа бара алмады. Бу эшләр әлбәттә булай телдән ачык әйтешеп, сатулашып йөртелмәде. Һәммәсе иң сердәш кешеләре аркылы бик кинаялы сүзләр белән үтәлде. Ничек булса да шулай килеп чыкты. Бик ярлар бу кышта Нур Мөхәммәд кодаларны кунакка чакырмадылар. Фәтхия карчыкның бу рәвешле җимерелгән өметләре икенче яктан менә шул кибетче Хәйрулланың туя аркылы калкып күтәрелде. Сабира кодагый анда ни эшләр? Үзенең кодалары катнашкан туйны аш мәҗлесенә алып хөрмәт күрсәтерме, юкмы? Ләкин шул авылга баргач, шундагы кешеләр эчендә кайнагач, ана карчык әлбәттә үз кызын күрми дә кайтмас. Ничек көн иткәнен белми дә калмас. Шул кайгылы гайбәтләр һаман сугышып начар торулары хакындагы сүзләрнең дә төбен ачмый да куймас.
Бикъярга 3 чана кодалар барыр дип сөйләшкәннәр икән. Төп кода Хәйрулла белән хатыны 1, Нурый белән Фәтхия 2, өченчегә матур җиңгә Мәфтуханың ире Ончы Гайфулла әйтелде. Бу баш өсте риза булды. Күптән түгел Мәфтуха өстеннән балам юк дигән сылтау белән алган яшь кәләшнең кунакка йөрергә йөрәге ашкынып тора иде. Уңай чыкканда бик дәртләнеп әзерләнә башлады. Ләкин монда һич кемнең күңеленә килә алмый торган бер киртә баш күтәрде. Фәтхия карчык дөньяга сыймый дулый. Нурыйга да әйтте. Хәйрулла белән хатынына да сөйләде. Туйга барырга әзерләнгән Гайфулланың үзен дә тетеп салды. Авызыңны да ачасы булма диде. Туйга барам дип, синең ул кыланчыгың белән бер табында янәшә утырыр хәлем юк, булмас, башыңа да китермә диде. Гайфулла аңа эне тиешле иде. Шуңа таянып, булай кисеп сөйләште. Нурый картка да, Хәйруллага да барыбер иде. Ике хатынның яше барса ни төзәлә дә, карты барса ни җимерелә. Гайфуллага алай булмады. Аның өендә бетмәс-төкәнмәс буран башланды. Ир ялынып үзенең апасы Фәтхиягә килде. Ләкин бу гомерендә беренче тапкыр үзенең сүзендә, кирелегендә теше тырнагы белән ябышып ятты. Булмас, атакай гынам, синең ул белән бер табында янәшә утырыр хәлем юк. Мәфтуха барсын, ул кыланчыгың өлгерер әле диде. Тартыш байтакка сузылды. Хәйрулла үзе барып Гайфулла белән сөйләште. Әгәр диде, инде син агай олы, мин зур дисәң, Нурый белән Фәтхияны калдырабыз да яшь хатының белән сине җибәрербез. Алар урынын мин Чокыр Хәбибкә әйтермен. Әгәр инде бозылышмыйк дисәң, өлкән хатының Мәфтуха белән бар. Юкса ул тилергән Фәтхия карчыкның кирелеге бетәргә охшамый. Гайфулланың ул кыланчыгы белән мин бармыйм дигән дә каткан чыгымчы ат кебек, алга да атламый, кире дә чигенми. Гомерендә беренче тапкыр карчык җиңеп чыкты. Гайфулла үз өендә бик күп ызгышлар кичергәннән соң, яшь хатынына 1000 төрле вәгъдәләр тоттыра, өлкән хатыны Мәфтуха белән туйга китте. Моңа Фәтхия шатланды, аңардан да бигрәк Гөлбануның куанышы дөньяга сыймады. Бу арада бит шул чаклы авыр хәлләр кичерде. Шундый кайгылар булды. Шул чаклы күп күңелсезлекләр иелеп килде. Сердәш матур җиңгигә сөйләп, бер еласа, бәлки йөрәге азрак ял итәр кебек, бераз җиңеләер кебек тоелды. Шул тойгы белән Кара Юргадан Бикъярга киләчәк кодаларны көтеп алды. Шул өмет эчендә җиңгәсе Мәфтуха белән очрашты. Ләкин беренче күрешүдә ул ике дус, сердәш хатын, һич бер сүзсез үк бер-беренең кайгылы көннәрен йөрәкләре белән үк тойдылар. Беренче сүздә, беренче исәнләшүдә Гөлбану үзенең кызлык серләрен саклаган матур җиңгәнең йөзенә карап хәйран булды. Әле менә үткән елгыны алсу битле, яшь, матур хатын иде. Хәзер ябыгып саргайган, күз төпләренә, авызының ике як почмагына әллә нинди җыерчыклар сузылганнар. Ике сүз әйтә дә үксеп елап җибәрә. Ике сүз әйтә дә ирен көндәшен каргый. Алай-булай сөйләште дә сүзен сихергә китереп терәде. Гөнаһлы булсам булырмын, тәмуқта янсам янармын ди. Шул кыланчыкның авызын бырнын шалшайтмый куймыйм мин диде. Ходай үзе күрә. Бер кичермәсә бер кичерер ди. Син миңа шул күрәзә карчыкның кайда торганын ипләп өйрәт ди. Мин теге мәсәйле баштагы чуаш карчыгына барырмын мәллә дигән идем дә. Бер дә җае туры килми ди. Бу Бикъярныкын да мактыйлар. Барын әйтеп бирә имеш ди. Теләсә сөйдерә, теләмәсәң биздерә имеш ди. Тик акчаңны кызганмаска имеш ди. Гөлбану аптырап калды. Ул сихерче Гайния дигәнне бик күп ишеткән иде. Авылның читендә ташландык бер өйдә Тома Сукыр улы белән яши имеш диләр иде. Ләкин үзе кайда икәнен анык белми иде. Бу бик сер әйбер. Кем туры килсә, шуңардан сорар хәл юк. Карт җиңгәсе Фәүзияне, юаш килен Сиддиқаны уйлады. Булар беләләр булыр. Шулай да куркыныч шул. Сер тотмаслар, хатын авызында сүз торамыни? Әллә кемгә әйтеп ташларлар. Менә Хәйрниса апамында чак булса, аның белән сөйләшеп карарга булыр иде. Юк, ул да ярамый. Ничаклы дус күренсә дә, Сабира баласы. Закир апасы бит, үз каны тарта. Талашса, сугышса да аларга кайта. Менә кичкенә кыз Фәгыйлә белән малай Миңлегалим бик ярар иде. Булар Гөлбануны бик яраталар. Шулай да кыен. Балалык белән сөйләрләр дә ташларлар. Гөлбану шулай озак эзләнде. Кем аркылы ул сихерче Гайнияне белү турында күп баш катырды.
Ахырда бер дә көтелмәгән җирдән белеп куйды. Көянтә белән чишмәгә суга чыкканда, бер килен сорамый-нитми үзе шәрелдәп китте. Хайран инде ди, аның белмәгәне юк. Алдыңа сихерле көзгесен китереп куя да, шуннан ни булганын, ни булырын менә уч төбендәге кебек күрерсең ди. Сөйдерәм дисәң, бер төрле имтым ясый, биздерәм дисәң, икенчесен ясый ди. Гөлбану буларны бер туры китереп матур җиңгәсенә сөйләде. Кат-кат ялынып әйтте. Бер үк җиңги сакматаш, барганыңны, кергән чыкканыңны күреп калсалар, шул гына сихерләтте дип башыңны ашарлар диде. Мәфтуха моны үзе дә ачык белә иде. Шау-шулы туй арасында ул сихерчегә барып кайта алу аңа бик авырга төште. Шулай да гомергә җәбер астында яшәү белән үткенләнгән хатыннар хәйләсе аңа ярдәм итте. Ул Гөлбану белән сүзем бетмәде, шуңа барыр идем дип аш мәҗлесеннән калды. Дустына бер генә минутка кереп чыкты да, акчасын бүләген җиңенә, күлмәк эченә тутырып, өйрәтелгән тыкрыклар, кечкенә урамнар буенча, кичнең караңгысы төшеп килгән чакларда сихерче Гайниягә барып кайтты. Шуның белән күңеле бөтенләй тынычланып ук китте. Үзен бәхет юлын яңа тапкан кебек сизде. Аның алдында үз кайгысы урынына дусты Гөлбану килеп утырды. Эт белән мәче кебекләр икән, һаман сугышалар икән, кайнанада кыйный, ирдә кыйный икән, барлык бирнәсен, барлык малларын әрәм-шәрәм итәләр икән. Бу елап карыша башласа, дилбегә белән кул аягын бәйлиләр дә икән, кышкы шиллә суыгында тышка, кар өстенә күлмәкчән чыгарып ыргыталар икән. Бу шунда елап үксеп ята икән дигән кебек сүзләр үзән елга буйлап Караюргага да җиткәннәр иде. Анда да һәр телдә бу гайбәт бар иде. Туйга килгәч, Мәфтуха бу сүзләрне тагы куйрак рәвештә ишетте. Дусты белән сөйләшкәндә, Гөлбануның булай тиз үзгәрүенә Мәфтуха бик гаҗәпләнеп калды. Бу бит кыз чагында шат, уенчак иде. Яңгырап торган тавышлы, җиңел йөрешле иде. Хәзер ничектер бик сүлпән күренә. Аяк атлавы элекке түгел, басынкы тупас кузгала. Күзендә аның шатлык нуры уйный иде. Хәзер бөтенләй тонган. Кайгы белән басылып карый. Менә хәзер бер сүз әйтер дә елап җибәрер төсле тора. Ике сердәш бу туй кайнашы эчендә аз очраша алдылар. Һәр очрашуны үз кайгылары, үз бәхетсезлекләре турында елашып, бергә күз яше түгеп үткәрделәр. Бу туй уңайы белән бик ярда кунак төшем аз булмады. Аш-чәй мәҗлесләреннән бушарга вакыт табылмады. Шулай да Нурый карт мәчеттән чыкканда капка төбендә туктатып, Аллаяр мулла белән каты бер сөйләшеп үтте. Хәзрәт диде: "Гайбәт белән дөнья сасыган бит. Кая барсаң, анда әрем тел Сабира дип, муенсыз Закир дип, бичара килен Гөлбану дип сөйлиләр. Сез имам кеше, безнең кияүне чакырып бер үгетләсәгез ни була? Бераз акылга килмәс идеме?" Кызы Гөлбануның түзә алмый 2 тапкыр качып кайтуында кушты. Мулланы калтырау алды. Бу сүзләрне ул күптән ишеткән иде. Аңа кыйналган, аркасы караянган, шешенгән бите башы белән елап Гөлбану үзе дә 2 тапкыр качып килде. "Хәзрәт, түзәр хәлем бетте, ни эшлим инде?" диде. Мулла аны озак үгетләде. "Сабыр итәргә кирәк. Сабыр иткән морадына җиткән. Әс-сабры миннә рәхмән дигән китап ир хакы, Тәңре хакы дигән. Ирнең суккан җире тәмугта янмас дигән китап. Сабыр ит, түз килен" дип кайтарды. Бу хатынның бик ярдан Караюргага 2 тапкыр иренең газаплы кыйнауларына түзә алмый качып киткәнен ул ишеткән иде. Закирның аермыйча тагын ныграк кыйнап кире алып килгәнен дә белә иде. Ләкин мулланың зиһене башкага китте. Бу арада шәригатьтән үтеп законга баргалый башлаганнары сизелә. Ул көнне мал бүлгәндә Шибай мәрхүмнең улы Алтынбай да шулай дип ычкындырды. Бүген Нурый карт булай каты тавыш белән сөйләшкәч, Аллаярның кыты очты. Әллә ак сакаллы башы белән бу жүләр дә шул якка кайыра микән дип шикләнде. Ләкин ялгышты. Нурыйда андый исәп юк иде. Ул 10 тиен садака биреп дога кылдырды да үтенеп әйтте. "Хәзрәт" диде, "төпчегем бит. Күңелем бик рәнҗи. Кияүне чакыртып үгетли күр. Әүвәл Аллага, аннан сиңа тапшырам" диде. Яңадан кызы Гөлбану 2 тапкыр түзә алмый качып кайтканын сөйләде. Ире Закир базардан кайтышлый кирип, арбасына салып кыйнап алып киткәнен дә әйтте. Үзе кыйный, үзе аермый, авыр хәл диде.
Картның сүзе шуның белән бетте. Ул тагы 4 көнлек туйны бөтенләй каплаган аш-чәй мәҗлесләре эченә кереп китте. Ана карчык Фәтхия башка һичкем белмәгән караңгы якларны күрде. Кызы Гөлбану үзенең авыр көнен сөйләп, анасын күп елатырга теләмәде. Бик билгеле булганнарын, бик зурларын гына сөйләде. Ләкин карчык аның сөйләргә теләмәгәннәрен дә бөтен төбе тамыры белән тикшереп белде. Кызы яшерергә азапланса да, башмакның кайчан, нигә, ничек суелганлыгын да аңлады. 5 көре кижеле ашъяулыкларның, кызыл башлы киң сөлгеләрнең капчык ясалып, яланга, тегермәнгә, кызларның мирас малларын ташырга йөртелгәнлеген дә чыгып чыгарды. Самавырның нинди хәлләр, талашлар, кыйнашлар эчендә кибетчегә 8 тәңкәгә илтеп салынганын, әле һаман кире алынмаганын анык эзәрләп тапты. Закир кияү турында элек тә муенсыз иде. Хәзер муены анасы ягына кыйшайып катты, шалшайды дигән сүзләрнең әче мәгънәсен дә ана йөрәге тирән аңлап алды. Ул берәүнең үтенече белән карт кыдагый булып килгәнгә, әлбәттә туйда, мәҗлестә, кеше алдында берәүгә дә бер төрле дә кыек сүз әйтмәде. Очрашканда Сабира кыдагый белән дә бик күңеллеләнеп, бик яратышып сөйләшергә тырышты. Ләкин бар белгәнен, йөрәгенә җыелган барлык әрнүләрен кара юргага күтәреп кайтырга көче җитә алмады. Туйның актык көнендә түбән очтан бик ерак бер җирдән мәҗлестән бергә чыкты да сүз ачты. Сөйләшергә вакыт иркенрәк булсын дип, аларга каршы килгән чанага да утырмады. Озаклап Сабира кыдагый белән сөйләшә-сөйләшә җәяү кайтты. Инде кыдагый диде, авыр алма, балам бит, күңелем бер дә тыныч түгел. Илдә авыр сүзләр бик күп йөри диде. Сабираны кырт кисте. Я кыдагый, син дә инде 60 яшькә җиткәнсең, урам сүзен телгә алып йөрисең диде. Фәтхия булай җиңел генә туктарлык түгел иде. Берәм-берәм барын да тезде. Ашъяулыкларын, сөлгеләрен дә әйтте. Беренче тапкыр кунакка качып баруларын да калдырмады. Башмак турында сүз чыккач, уклау белән бәргәнен дә авызга алды. Кызларымны, кияүләремне сыйлыйм дип, киленнең актык башмагын сую килешеп бетми шул дип чәнчте. Зур ак самавырның әле һаман кибетченең түрендә, табыннарда гүжләп кайнап, чәй эчерүенә дә тукталды. Гөлбануның кыйналып йыртылган яулыкларын, күлмәкләрен дә телгә алмыйча китә алмады. Үзләренә әле быел көз генә ярылган маңгай белән кунакка барып, бөтен ил алдында мәсхәрәгә калганын да китереп кушты. Закир кияү үзе кыйный, үзе айырмый, яратмый икән, көчләп тотмасын иде, айырсын да җибәрсен иде дип өстәде. Гөлбануның булардагы газапка түзә алмыйча качып кайткач, ир үзе барып кыйнап, көчләп алып киткәнен дә арттырды. Шулай бер акрынлап, бер зәһерләнеп барган бу әче әрләшнең ахыры ни кызып, дулкынланып китте. Сабира сабырлыгын югалтты. Тагы шул сайысканга барып терәлде. Кызың юнсез, затсыз, кулыннан бер эш килми, бер сүз әйтсәң елап алтын байларга йөгерә. Син мине талаганчы кызыңны үгетлә. Ул әдәм рәтле булса берәү дә тимәс. Күңелеңә авыр алма кыдагый. Алма агачыннан ерак төшми диләр. Гөлбануың да шул кара юрга сайысканнарына тарткан, рәтсез, затсыз нәрсә диде. Туйда киселгән ат койрыкларынча хәтерләп үтте. Бу сүзләрдән Фәтхияның күңеленә авыр таш утырды. Теле киселде. Тагы бер башлап, бу әрем телне утлы күмергә бастырыйммы дип авыз ачкан җиреннән үзен тыйды. Бу талашлардан Сабираның җене тагы ныграк кытырачагын, Гөлбану өстенә тагы начаррак ташланачагын уйлады. Шуны исәпләп, ирененә килеп җиткән кәҗә гайбәтен дә әйтми кире йотты. Шул көн туйдан китәргә җыенып йөргәндә, ананың йөрәге чыдамады. Нурыйга барын сөйләп бирде. Ахырдан өстәде. Безнең артык балабыз юк. Бу тәмук утында калдырганчы, әйберләрен тиек тә үзебез белән алып кайтыйк диде. Уртада иң кыен нәрсә шул иде. Ир айырмаса, хатын китә алмый. Әгәр баш-баштаклык белән хатын үзе китеп барса, аның барлык әйберләре ир кулында кала. Менә бу хәл Нурыйны аяктан йыкты. Карт шул якка кагылды. Нәрсә сөйлисең син, карчык? Хатынны айырып алу җиңел дисеңме? Ир айырырмы, юкмы? Ул айырмаса ничек алып китәсең? Бирнәсен мәһәрен нишләтәсең? Ул 300 сум уенмы ни? Нурый үзенең гадәттәге каты кирелеген күрсәтә алмады. Төрле яктан китереп кыскан, бер-беренә каршы әйберләрнең эчендә ни кылырга, кая барырга белми азапланган әдәм кебек әрнеп,
йөрәк белән эзләнеп сөйләде. Иренең болай йомшарганын күргәч, Фәтхия катырак кагылды, ныграк атларга тырышты. «Җә», диде, «мал дип, мәһәр бирнә кала дип, бердән бер кызыңны ут эчендә яндырмассың бит. Язган мал табылыр әле», диде. Карт үзенең бөтен гомерен сыгып китереп чыгарып салган кебек, газаплы тавыш белән тагын ирнең аермауына килде. Хатын үзе баш тартып китсә, барлык әйбере бирнәсе мәһәре ирдә кала. Аның өстенә ир теләсә аера, теләмәсә юк. Талак бөтенләй ир кулында. Аның мие менә шунда әйләнде. «Эй, карчык, карчык», диде. «Сиңа әйтергә генә җиңел ул. Ул бирнәгә әс көч, әс акча түгелдемени? Базар сайын. Җеп ал, киҗе мамык ал, буяу ал, җитен ал дип колагыма тукып торучы син булмадыңмы? Аяклы малны нигә исәплисең? 300 сум мәһәрне ничек ул убырлы Сабирага калдырып китәсең? Бүтән мужиклар кыз биреп йорт төзәттеләр. Без бит Гөлбануның мәһәр акчасыннан бер тиен, әйтәм бит, сукыр бер тиен дә үз кирәгебезгә тотмадык. Бары да аның үзенә, өс башына, бүләгенә китте. Инде барында шул хәерче көязләргә ташла да кит имеш. Бу уенмыни? Ярый, ташларга да риза булыйк. Анда да ир айрам әле. Ир баш, хатын муен. Талак ир кулында. Ул айырмаса, хәзрәт белән сөйләштем мин. Ир айырмаса, ди, Алла да айырмый, мулла да айыра алмый, ди. Менә бит карчык, ничек төенләнеп беткән ул. Күз алдында бит Гөлбану 2 тапкыр монда чыдаша алмагач, үзебезгә иреннән качып кайтты бит. Ни булды? Тагы эт урынына кыйнап кире алып китмәдеме? Җепнең очы бик чуалган шул. Сүз озак барды. Ләкин чуалчык төеннәрнең очын ничек табарга, ничек сүтеп, кызлары Гөлбануның авыр язмышын җиңеләйтергә юл таба алмадылар. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Утыз дүртенче бүлек. Гөлбану игез бала тапты. Икесе дә үле тудылар. Алтынбайның хатыны өлкән килен Фәүзия моны электреп алды. Бөтен үзән елга буенча гайбәт чәчте. Йөкле дип тормады, кыйшык муен Закир һаман типкәләде, кыйнады, корсагына ни туры килсә шуның белән бәрде дип, сораганга да, сорамаганга да шәрелдәп йөрде. Гөлбану үзе бала бик теләгән иде. Ул туса да ярый, кыз туса да ярый, тик бәхете, исәнлеге белән генә тусын дип шатланып көткән иде. Игез дигәч, шатлыгына гаҗәпләнү катнашты. Үле туганын белгәч, хушыннан язды, чак акылдан шашмый калды. Авырлы чагында ул бөтен дөньясын онытып, үзенең күңелен тик шул туачак балага баглап бетергән, аңа искеләр, күлмәкләр, юрганнар әзерләп куйган иде. Ул булса, ничек исем кушарбыз, кыз булса, ничек исем кушарбыз дип, көннәр, төннәр тик шул турыда гына уйлый торган булып киткән иде. Берничә тапкыр ул булса, Лутфи дип кушарга ярамас микән дип тә куйды. Ләкин моны бик тиз башыннан чыгарды. Ярамас та, кирәкмәс тә дип беркетте. Исеме табылыр. Әнкәйләр белән дә киңәшербез. Аларны исем туена чакырырбыз дип уйлады. Бала тудыруның бөтен газапларын менә шул матур өметләр белән бергә кичерде. Бу күңелле уйлар аның авырлыкларын җиңеләйттеләр. Балаларның үле икәнен белгәч, һәммәсе бер юлы җимерелгән кебек булды. 4 сәгать хушына килә алмады. Әбиләр үләме, каламы дип куркыныч астында тордылар. Гөлбану үлмәде. Ләкин авызында тәм бетте. Тормышыннан ям тапмас булып калды. Тирә-ягында кайнашып торган кешеләр үзләре дә,
аларның сүзләре, шелтәләре, гайбәтләре дә ничектер аңа кагылмый үтеп торалар кебек тоелды. Әле авырып яткан чакта ук Фәүзия киленгә каршы Сабира кайнана зәһәрләнеп, кара ачу белән ташланды. Син, диде, илдә юкны пешекче хатын булып йөрмә. Имеш кырсагына кыйнадылар, имеш шуннан балалар үле туды. Эт тә кыйнамаган, үзе черек, нәселе ата-бабасы черек аның. Кем туры килсә шуның белән өстерәлгән дә череп беткән. Шуңа балалар да череп чыгалар дип озак такылдады. Шул талаштан бераз үткәч, карт җиңги Фәүзия ялгыз вакытны туры китереп керде. Озак утырды, әллә ниләр сөйләп бетерде. Синең кыйшыгың, ди. Ул Закирга үзе элек муенсыз дип әйтә иде. Соңгы заманда аның муены анасына таба кыйшайып каткан дип сөйли башлады. Шуннан үз сүзеннән үк алып, аңа кыйшык муен дип, тагы кыскарак кыйшык дип кенә йөртә торган булды. Синең кыйшыгың, ди, үзенең хәерчилеген белмичә, хатын өстеннән хатын алырга йөргән булган иде. Түбәночның теге үлгән солдат хатыны яучының борнына сугып кайтарган, ди. Әйтә икән, ди, багалмасы кебек бер хатыны бар. Элек шуны туйдырсын, аннан икенчене эзләр дип әйткән, ди. Шулай борнына чиртеп җибәргән, ди. Гөлбану моны үзенең авыру түшәгендә кызган баш белән тыңлады. Ләкин бу да аның күп газаплы күңленең әллә кай почмагына барып утырды да, акрын сызланып яткан кайгы булып кына урынлашты. Тик менә ике баланы гына бик сагынды. Кечкенә кыз Фәгыйлә белән малай Миңлегалим аның башыннан чыкмады. 2 еллар вакыт бит инде. Булар үстеләр, зурайып баралар. Шулай да Гөлбану үзенең авыру түшәгендә ятып, аларның теге беренче көн печән җыеп, кибән салгандагы чакларын сагынды. Кечкенә кыз Фәгыйлә кояшлы көндә эсседә янып киеп, тырмасын ташлый да Исәнбикә уртасындагы күлгә китә. Аннан акрын гына төн яктагы тау битенә сыза. Кызыл шикмән кебек җиләк каплаган җиргә бара. Аннан кызу кояшта кызарып пешкән эре, тәмле җиләкләр алып килә. Булар шундый тәмлеләр, әле менә хаста көйгә дә ирнендә, телендә шул чакның тәме сизеләдер кебек. Гөлбану үзенең кечкенә дусты Фәгыйләне бүген авыру кызуында менә шул вакыты, шул җиләкләре белән сагынды. Малай Миңлегалим дә кибән салганда, булыт яңгыр килеп басканчы ташып бетерик дип, ат өстендә уйнап, шаярып, үзән елга буен яңгыратып, чүмәлә тарттырган чагы белән күз алдына килеп басты. Әнә шунда ат батты бит. Чыгарам дип, Закир буялып бетте. Гөлбану аны үзән елгада кырып-кырып юды. Аннан соң малай тагы атка сикереп менде дә, 2 бармагын тешенә куеп әче сызгырды. Юк, анда түгел бугай. Кич атка куна китәр алдыннан, тәрәзә аркылы күрше малай апушка сызгырып җибәрде бугай. Менә шул чаклары белән кечкенә кыз Фәгыйлә дә, малай Миңлегалим дә ничектер Гөлбануга якын, бик якын булып тоелдылар. Башка бер әйбер дә аны алай тартмады. Бер нәрсә дә исен китәрмәде. Әйтерсең, җанның 2 канаты бер юлы сынды да, ул хәзер имгәнгән кыш кебек үлә алмый җирдә өстерәлеп йөри. Әллә алай түгелме? Менә йөрәкнең тамырлары бар икән бит. Шулар киселгән шикелле. Ничек тә әллә кайда, әллә нинди бик кирәк, бик төп бер әйбер җимерелепме, сыныпмы төшкән иде. Әле турып йөри башлаганның 3нче көнендә үк кайнанасы ырышты. Чәй янына китерелгән самавырның өстендә көл калган икән. Шуны күрсәтеп әйтте. Ничә ел өйрәтәм, аңгыра сарык кебек бер нәрсә белмисең. Шуны сөртеп китергәч нәрсә була, ди. Нәрсә булсын, бер нәрсә дә булмый, әйбәтрәк кенә була. Кичә он иләп камыр басып икмәкләр салды. 7 икмәкнең 6-сы әйбәт, тигез булып кабарып пештеләр. Берсе култыккарак кирип калган. Күчерергә хәтеренә килмәде. Менә шуның бер чите әзрәк чирәк булган. Харап бит. Кайнана дулый, затсыз сайыскан, ди. Үзең белмисең, кеше өйрәткәнне колагыңа элмисең, шулай икмәк пешерәләрме? Әдәм түгел, этте ашамас бит, ди. Гөлбану талашмады. Шулай да бу әремтел кайнанага, эт ашамаса син ашарсың, синең кебек кытырган этләргә ярый ул дияргә авызын ачкан иде. Закир килеп керде дә, сүз икенчегә күчте. Килен үзенең уйлаганын кайнанасына әйтә алмый калды. Ләкин ир белән сөйләшмәде. Бер почмакка утырып,
ямауын кулына алды да, үзенең дөньяга килмәс борын үлгән 2 игезәк баласын уйлады. Ходаем, нигә мин булай бәхетсез яратылдым икән диде. Күңеле йомшарды. Ябык ярты үлек битеннән эре бөртекле, салкын яшьләр берәм-берәм тәгәрәп төшә башладылар. Балаларга исем дә бирелмәде, җиназа да укылмады. Шулай гына илттеләр дә җир астына ялгызларын күмеп кайттылар. Яшь ана менә шул турыда озак-озак уйлап, акрын гына елап, иске күлмәген ямый бирде. Аннан тегүен ташлап тышка чыкты. Өйнең баскычында ялгызы утырды. Көзге караңгы төн иде. Ерак аяз күк йылдыз белән тулды. Каршы өйнең кыегы өстендә ялгыз ябалак берничә талпынды да тынычланып катты. Тирә-якта тынлык. Йокы белән багланган тынлык башланды. Ләкин Гөлбануны ире дә, кайнанасы да өйгә кер, йокларга ят дип чакырмады. Башкача сүз әйтүче дә булмады. Шулай йомшак, ләкин бераз шымлы караңгы төн эчендә ялгыз башын кая куярга белмичә, бер елап, бер әрнеп, озак, бик озак торды. Бер якка таба да юл күрмәде. Кая барып, кемгә киңәш итәргә аптырады. Күңеленә үз язмышы белән ни эшләргә белмичә йөдәгән бичара матур җиңги Мәфтуха килде. Аның белән багланып, күрәзә карчыкны хәтерләде. Ни булганын дөрес әйтә имеш ди. Кирәксә сөйдерә ди, кирәксә биздерә ди. Тик бүләгеңне, акчаңны гына кызганма икән ди. Мәфтуха барып кайтканнан бирле Гөлбану моңа әзерләнеп килә иде. Яшерен акча җыйды. Үзенең иң яхшы бер сөлгесен аерып атап куйды. Булар гына җитмәсә дип, кичә генә 10 йомырка аерып билгеләде. Өйдә гырылдап йоклыйлар. Хатын ишек ярыгыннан колак салды. Иренең кайнанасының 2 урында, икесе дә әлбәттә гырылдавын аермачык ишетте. Аяк очы белән генә басып керде. Түрдә стена буенда торган зур сандыкның капкачын күтәрде. Билгеле урыннан билгеле сөлгене алды. Яшерелгән 70 тиен көмеш акчаны эзләп тапты. Почмактагы тубалдан 10 йомырканы җиңенә салды да, ишекне бик сак ябып, яңадан йортка чыкты. Вакыты җиттеме, әллә аяк тавышыннан курыктымы, өй кыегындагы ябалак кузгалды. Тавышсыз абзарга таба талпынды. Кые баганасы өстенә кунды. Шуның белән тынычланды. Хатын әйберләрен яшерә төреп, утынлыкка килде. Эт кыштан сакланырга бер нечкә имән таяк алды да, абзарга, аннан ындырга чыкты. Аннан тыкрык белән курка-курка барып, бер яклы тар урамны кичте. Ялгыз торган шымлы 2 кара мунчаны үтте. Шулай каушап, калтыранып авылның читенә җитте. Су буенда кара мунчадан ерак түгел, ялгыз иске өй, җимрек чылан, яртылай җиргә баткан кабык ишек. Хатынга кемдер сихерчегә төн уртасында барырга кирәк, сырап, ишек кагып тормыйча туры басып керергә кирәк дигән иде. Гөлбану шуны хәтерләде. Каушап калтырануын җиңде. Ишекнең бавыннан тартты, эленмәгән икән. Ни күрсәм дә күрермен дип барып керде. Ярты караңгы өй. Ишеккә якын бер җирдә сәке читендә утырган сукыр яшүсмер малай агып, әйләнеп чыккан куркыныч күз урыннарын моңа таба терәде. Ләкин бер сүз дә әйтмәде. Сихерче Гайния утырган почмак караңгы иде. Тик аның күптән башланган сүзен яңа очлаган кеше кебек бер рәвештә ерактан, түбәннән кысылып килгән тавыш белән алып китте. Кайсы бәхетсезе йөр янда. Минем җырымның кайгылы җиренә тап килдең ләбаса. Йылдызың каралып бара. Аязда гына булса, эй айга көч. Болытта гына булса, көнгә көч. Кайда гына барсаң, эй бер кояш, күбәләккәй кебек җанга көч дип, моңга катыш булу белән күрәзә үзенең җырын кисте. Тагы ялгап китте. Синең, диде, аяк атлап килүеңнең җиле минем миемә сугылды. Болыт килә. Йылдызың каралып бара синең. Бәхетсезлегең зур, кара көнең күп. Атлаган сайын садака бир. Бик күп яр яфрагы яндыр. Аяз караңгы төннәрдә якты йылдыз астында утыр. Синең артыңда бер хатын күренә. Яше өлкән, буе зур,
Йөзе җыерчыклы кара. Бу кайнанаң булыр. Тагы бер хатын бар. Анысы әле йөзен ачмый. Таный алмыйм. Ирең синең өстеңнән көндәш эзли түгел микән? Күрәзә карчыкның караңгы өй эчендә саташулы тавыш белән әйткән бу сүзләре Гөлбануның хыялын ярып керделәр. Миенә кара эз салдылар. Йөрәгенә куркулы дулкын китерделәр. Ул ни эшләргә, ничек аңларга белмәде. Иң элек сихерчегә үзенең 70 тиен акчасын сузды. Гайния моны киез астына тыкты. Хәзер дога кылырга ярамый, хәбәрем бүленә диде дә тагы алып китте. Синең, диде, күңелеңдә тирән шигең бар. Кайнанам сихерләмәде микән дисәң, кемнән икәнен белү авыр. Әмма сихер кулының эзе бар. Иреңнең күңелен синнән суытканнар. Шуннан аның муйны анасына таба кыйшайып каткан. Кайткач кара, күлмәгеңнең инешендә яка буйлап кечкенә тар бер чүпрәк тегелгән булыр. Шуны сүтеп ал. Эченнән үрдәк ядәше чыгар. Бөтен түгел, кечкенә кисәге генә. Аны ал. Тагы бер дуңгыз кылы чыгар. Аны да ал. Буларны кызган мичкә үзең ягарсың. Янып беткәнче күзеңне алма, карап тор. Сихерең тирән. Йортыгызда кые бармы? Шуның сиртмәсен кара. Очырмагызда киселгән тырнаклар, чәчләр сала торган кечкенә капчык бармы? Көл түгә торган урын бармы? Һәммәсен кара. Кызыл чүпрәк булыр, аның эченнән тагын дуңгыз кылы чыгар. Үрдәк ядәше чыгар. Таратмый алырсың. Бисмилла әйтми генә. Тагын утка ягарсың. Янып беткәнче күзеңне алма, карап тор. Сихри каты, озак кайтыр. Сабырлы бул. Бәхетең каралып бара. Йылдызыңны болыт каплый. Алда күз яшың күп. Садаканы күп бир. Яр яфрагы яндыр. Гөлбану җиңеннән чыгарып сөлгесен, йомыркаларын бирде. Сихерче тагы дога кылмыйча ук сүзен алып китте. Кара юллар берничә яктан үзеңне әйләндереп алалар. Тагы бу ни? Менә тирән яту, аның артында кабер ташлары. Анда 2 бала күренә. Шу, булар үлеләр түгелме? Сихерче күрәзә Гайния шулай сөйләп барганда, кинәт ишек ачылды. Карчык куркып аякка басты. Эре җыерчыклар белән капланган карт кипкән битен ишеккә бырды. Тирән чыкырга баткан тынык күзләре белән шул якка йотылып карады. Гөлбану ни эшләргә белми аптырап катып калды. Анда ишек төбендә кулына атасы Шибай кантуннан калган иске каеш чыбыркыны тотып Закир тора. Башы аягы ялангач, җилкәсендә ак чикмән, йөзе күзе усал йырткыч төсе белән каралып көйгән. Карчыкка бер генә карады. Хәзер тиз генә сихерли алмавын күрде дә, ачу белән Гөлбануның чәч тылымыннан өстерәп ишеккә тартты. Шулаймы син? Шулаймы син? Мине сихерләтеп йөрисең икән син, йөзең кара булгыры дип бусагага этәрде. Шунда тибеп йыкты. Каеш чыбыркы белән күлмәкчән хатынны чаш-чыш яра башлады. Үзе урысча катыштырып ямсыз кара пычрак сүгенде. Шулай ярып алып чыгып китте. Анасы Сабира Закирга һаман әйтә килде. Синең хатының сихерче ул. Аның анасы Фәтхия карчыкта сихерче. Алар бөтен нәселләре белән сихерче. Алар шул сихер белән генә дөньяда торалар. Сине шул бызды, агаларың белән араңны шул сихерләп бызды диде. Егет моңа ышаныр-ышанмас йөрде. Кайбер вакыт, я шул хатын кызның әкияте бетмәс инде дип кул селкиде. Игез баланың икесе дә үле тугач, ирнең күңелендә бер шым уянды. Гөлбану авырып ятканда, аннан терелеп йөри башлагач, бу шымлану көчәйде. Хатынның әллә нинди кызыграк, ярты дивана сымаграк кылануы ирнең шөбһәсен арттырды. Кичкә каршы яманган булып, почмакта уйланып торуы, аннан соң караңгы төн астында баскыч төбендә ялгызы утыруы Гөлбануның сихерче икәнендә шик калдырмады. Закир сынарга теләде. Белгән дугаларын кат-кат укыды, сихердән саклый торган аятел көрсине туктаусыз кабатлады, йоклаган булып күренер өчен гырылдап ятты. Хатынның кирип сандык актаруын, акча, йомырка, сөлге алуларын һәммәсен сизеп торды. Ул сихерче Гайниянең өен белә иде. Кичерәк чакта атка куна киткәндә ул күрәзәченең морҗасына ут кирип йөргәнен үзе дә күргән иде. Бераз каушады. Сихренә эләксәм, авызым чалшайса,
кул аякларым тартышса, нишләрмен дип куркынды. Шулай да чыдамады. Баш аягына кимәстән, өстенә чикмән генә салды да, бер кулына каеш чыбыркы, икенчесенә зур казык алып, күрә-күрә генә Гөлбану артыннан китте. Башы әйләнде, йөрәге сукты. Мунчалар янында шикләнеп кире кайта язды. Юк, һаман да барды. Ишектән аз гына тыңлады да, Аятел Көрси укып басып кирде. Кирү белән шиге шөбһәсе бетте. Анасының сүзләре дөрес, аның хатыны Гөлбану сихерче икән. Дөньяны шул бызган икән, абзасы Алтынбайлар белән дә, апалары Хәйрнисалар белән дә шул Гөлбану сихерләп бызыштырган икән. Бу уйлар бер юлы аның башын каплады. Күзен караңгылык басты. Чыбыркы сугуына туймады. Битен башын кычаклап бетерләнеп егылган Гөлбануның йөрәген, күкрәген аяк белән таптап изәргә омтылды. Шулай юл буенча изеп, кыйнап, чыбыркылап алып кайтты да, өйнең идәненә сәке буена ташлады. Үзе арып, ахылдап җәюле урынына менеп ауды. Уф итеп түшәккә капланды да, саташулы авыр йокыга чумды. Гөлбану идәндә җаны тәне белән әрнеп озак ятты. Башында тик бер нәрсә генә әйләнде. Илаһым хуҗам, нигә мине булай азаплыйсың? Нигә минем җанымны алмыйсың диде. Күрәзәченең сүзе йөрәгендә кара канлы агу белән катып торды. Кая гына атласа да, кемгә генә барса да, ничек кенә күз яше түксә дә, якты чырай тапмас кебек булды. Һәммә нәрсә бәхетсезлек белән капланды. Йылдыз каралды, кара көн басып килде. Ватылган тәнен кыенлык белән күтәрде. Башына иске кара шәлен ябынды. Туачак балага дип алдан теккән кичкенә күлмәк кисәген алды да йортка чыкты. Болытлар, түбәннәр. Җил исә, төн караңгы. Тик бик еракта гына болыт арасыннан таңга охшаган бер якты бар кебек. Гөлбану таягын алды. Кара шәленә ныграк төренде дә, тыкрыктан тар урамга төште. Аннан үзән елга буйлап, тегермән буасы аша кара юрга ягына юнәлде. Галимҗан Ибраһимов. Татар хатыны ниләр күрми? Утыз бишенче бүлек. Балалар су буеннан куркышып кайттылар. Капкадан кирер-кирмәс елашып, Нурый бабай тизрәк бул, анда басмага әллә нәрсә килеп эләкте дип акырыштылар. Бу айларда картның күңеле борчулы иде. Игез балаларның үле туулары аның күңеленә бер шом биргән иде. Төшләре дә яман булды. Садака биреп карады. Кергән хәерчеләрне икмәкме, онмы бирмичә чыгармады. Ләкин һаман да күңеле тынычланып җитмәде. Шундый билгесез шомнар эчендә торган чакта, малайларның килеп кычкырулары аның йөрәген алды, башын тымалап җибәрде. Ходаем, шулдыр, тәкъдирем килеп җиткәндер дип, кулына тоткан сәнәген ташлады да, кибәннәр, саламнар арасыннан үзән елгага, басмага таба йөгерде. Үзе бер туктаусыз карт калтыраган тавышы белән, Ходаем, шулдыр, тәкъдирем килеп тоткандыр дигән сүзләрне кабатлап, билгесез борчу эчендә барды. Атаның йөрәге ялгышмады. Нурый барып җиткәндә, басмадан аз гына югары, кара ятуның текә ярында әллә ничаклы ирләр, хатыннар җыелганнар иде. Һәммәсенең йөзендә аптырау катнаш бер борчу бар иде. Карт берәүгә дә карамады. Атылган кебек омтылып килде. Аңа икегә аерылып юл бирделәр. Ул: "Ходаем, бу ни хәл?" диде дә,
Үзән елганың тирән ятуыннан әле яңа чыгарылып, яр башына сузып салынган хатынның балчыклы, сулы гәүдәсе өстенә «Балам, Гөлбанукаем» дип ташланды. Үбә дә алмады. Кочакларга да кулы бармады. Тезләнеп, йөрәген, кулын ашыгып тотты. Күзләренә карады, ләкин җан әсәре тапмады. Шул минутта ук кайгы хәбәрен ишетеп, ана карчык Фәтхия килеп җитте. Үксеп, күз яшенә капланып, кызының үлек гәүдәсен кочаклады. Тышка калкып каткан күзләрен йомдырырга тырышты. Яңгырга, салкын һавага карамастан, өстендәге бишмәтен салды да Гөлбану тәненә каплады. Хәбәр тиз таралды. Күзләре кызарып, елап, үксеп, матур җиңги Мәфтуха килеп төште. Аның артыннан назлы килен Гыйзелбәнәт, Төхвәтнең хатыны, усал тел килен Мәрфуга, аларга ияреп, бергә үскән кызлар, яшь киленнәр, иң азактан арып, ахылдап, үзенең челеме белән төтенләп, кыры сызлаудан хәлсезләнгән аякларын чак кузгата-кузгата Шәвәли карт, тагы бераз ирләр, бабайлар килделәр. Үлекне хәзер үк өйгә кайтармадылар. Хөкем килер, карарлар, ансыз табылган урыныннан күчерергә ярамый диделәр. Авылдан кизүләп каравыл куйдылар. Фәтхия берничә сәгатьтән 10 еллык картайды. Күзләре әллә кая эчкә батты. Кайгы белән тулдылар. Йөзе тагы да ныграк җирчыкланып, тиресенә батып кипте. Ниндидер үле сары төс чыкты. Карчык эшен, дөньясын онытты. Хөкем килгәнче үткән 4 тәүлектә кызының үлеге яныннан китмәде. Иртә кич, көн-төн шунда булды. Шуның янында күз яше түкте. 5нче көндә доктор, урядник, хөкем иясе килеп җавап алдылар. Яздылар, шуннан соң гына күмәргә рөхсәт бирделәр. Башта бик зур аптыраш чыкты. Үзенә үзе кул салган кеше мырдар китә, дөньядан имансыз үтә, мәңге тәмуклы була диделәр. Мондыйларга җиназа укырга ярамый. Мөселман каберлегенә куярга да ярамый дигән сүз китте. Челем бабай Шәвәли гаҗәпләнеп карады. Сез нәрсә? Кешегә үлгәч тә тынычлык бирмәскә әйтәсезме диде. Бу сүзнең мәгънәсен бабай нәрсә әйтергә теләгәнен берәү дә аңламады. Тик мәзин генә моны яклады. Картныкы дөрес. Күрәсе газабын күргән бит инде, җитмиме диде. Бу сүзне дә аңламадылар. Ләкин булай да яр башында 4 көн кабер көтеп яткан үлекне кайда да булса, ничек тә булса күмәргә әлбәттә кирәк иде. Балалар да курка башлады. Карчыклар өрәк турында, төнлә мөрҗә аркылы кирип йөри торган утлар турында сөйләнергә керештеләр. Эшнең төбе Шәрип ахунга барып терәлде. Ул нишләргә дә кыенсынды. Үзен 2 ут арасында күрде. Үзен үзе суга ташлаган бу бичара хатын үлеген җиназа укып, мөмин мөселман каберлегенә күмсә, Алладан курыкты. Баш тартса, мәхәлләнең зур карты һәм гомер буенча гышырын, сәдакасын алып килгән Нур Мөхәммәдтән курыкты. Ахыр бер якка да ята алмады. Юк эшне бар итеп, мине мөфти чакырткан, шуңа барам дип калага сызды. Ул киткәч, эш Фәйзулла мәзин кулына калды. Бу бик нечкәләп торырга яратмый иде. Нурыйга туры әйтте. Гөнаһны өстемә йөклим. Фидиягә ат бирерсең, җиназа өчен 10 сум садака итәрсең диде. Карт крестьянның күз алды караңгыланып китте. Төз буыннары йомшарды, калтыраган тавыш белән: "Чү мәзин, син ни сөйлисең? Бер ат белән 10 сум акча? Моны кайда ишеткәнең бар?" дип, Фәйзулланың күзләренә ялынып, бераз кимет дип карады. Ләкин мәзин киметмәде. Карт крестьян бугазына пычак ышкып, малын талаганга охшаш хәлдә аның сораганын бирде. Үзе эчтән ватылды, гомере кимеп барадыр кебек сизелде. Гөлбану үлеме аңа да хәбәрдер, әҗәл киләдер. Газраил шунда, югарыда сагалап йөри торгандыр дип уйлады. Кемгә җәбер иттем икән? Кемнең хакын алдым? Кемнең тиярен кыстым икән дип йокы арасында саташып бетте. Барында бәхилләтергә күңелен беркетте. Шул җиназа мәшәкатьләре белән кайнаганда, Челем карт Шәвәлине атап эзләп күрде. "Син, кода," диде, "минем шәйхелгә хәбәр җибәр. Кайтсын, Фатиха да бирәм,
Бер имана белән кечкенә өемне дә бирәм. Җитәр, күп йөрде, оя кырыр. Мин үлгәч артымнан догачы булыр диде. Алда кыямәт бар. Алла каршында җавап бирәсе бар бит дип өстәде. Шәвәли шилемен төтенләтеп озак дәшми торды. Аннан гына авыз ачты. Синең сүзгә ышаныч бармы? Мин кайтарырмын, син тагы куарсың диде. Нурый эчке әрнү белән йөрәк белән кисеп әйтте. Юк! Алай димә. Хәзер кумам, кайтсын, фатиха да бирәм, җир өлешен дә бирәм диде. Җиназага бөтен кара юрга җыелды. Бикярдан Хәйрниса белән теге ике бала, кечкенә кыз Фагыйлә белән малай Миңлегалим килгәннәр иде. Булар елашып, шешенеп беткәннәр, сүзләрен әйтә алмыйлар. Күмәргә килгән халык кара болыт кебек булып бөтен каберлекне каплап алды. Кызу яңгырга карамастан, һәммәсе Гөлбануга актык сәламнәрен бирергә агылдылар. Телләрдән бичара дигән, әрәм булды дигән сүз төшмәде. Туктаусыз яңгыр астында кичкә каршы Гөлбануны гүргә куйдылар. Караңгы төште, яңгыр кызуланды. Җәй көне кибә төшкән үзән елга көзнең бу бай яңгырлары белән ярларга күтәрелде. Шул төнне Бикяр белән кара юрга арасындагы тегермәннең биясен йырып алып китте. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушка тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2018 ел.